туганы якның җылы җиле, иркәли һәр баланы, хәерле көн, сәләт аланы, хәерле көн, хәерле көн, хәерле көн, сәләт аланы, хәерле көн, хәерле көн. Хәерле көн, сәләт аланы, хәерле иртә, исәнмесез, менә бу җыр яңгырый башлады, без сезне барыгызны да сәламлыйбыз. Хәерле көн, сәләт аланы. Сәләт җыены бүген без онлайн форматында, без сезне барыгызны да сәламлыйбыз. Әйдәгез әле, кемнәр безне карый, YouTube'дамы, Instagram'дамы, ВКонтакте'дамы, сез комментарийга сәлам дип языгыз әле, хәерле иртә дип языгыз әле, зинһар өчен. Biz indi başlayırız. Biz bugün 12 saat davamında туры эфирда bulacakbız. Күні буе birge, күні буе ilmtədə 12 saat, менә saat 9-da bizning başlandı туры эфир. Qabatlıyım, siz bizni qaraya alasınız. Birinçidən Instagram'da, YouTube'da, менә YouTube'da, mesela benim de açık, hazırgi sekundqa 302 kişi bizni qarayı. Kommentariyalar kitdi. Xayrlı irtə, salam, tulpar, saba qızdıra, qaysıgına alanlar mında yox. Bik көп kommentariyalar biz sizni көрүбүзгө, менә шулай онлайн рәвештә, виртуаль рәвештә көрүбүзгө, иштергә бик шат. Исәнмесез, сәләт җыены онлайн біз башлыйбыз. Инде безнең ярты сәгатьтән булачак ачылу тантанасы, шундый рәсми рәвештә, аның алдыннан менә хәзер үзегезне сез форумда хис итегез әле. Менә без иртән уянабыз, юынабыз, тешләребезне чистартабыз, һәм инде әлбәттә без җыелабыз сәхнә янында, біз ясыйбыз зарядка. Безгә дә хәзер әле иртә, Казанда сәгать 9, безгә кирәк уянырга, һәм шундый тәкъдим бар, иң беренче булып зарядка ясарга. Хәзер берничә мизгелдән сезнең экраннарда, минем белән бергә, сез күрерсез Женя апаны, безнең яраткан хореографны, һәм ул безгә зарядка үткәрә. Шуңа күрә сез дә кемнәр хәзер әле диваннарда утыра, ята, әйдәгез, киенегез, торыгыз, зарядка яса башлагыз, һәм инде Женя апа тиздән кушыла, һәм без аның артыннан кабатларбыз. Шулай әйтеп китәм, безнең бүген бар официаль хэштег, кемнәр безне сториска куя, дусларына җибәрә, постлар, элә Instagramгамы, башка социаль челтәрләргәме, безнең бар хэштег сәләт онлайн. Инглиз хәрефләре белән, латин хәрефләре белән бергә языла, сәләт онлайн. Шуңа күрә сез ул хэштегны бүген көн дәвамында куллана аласыз һәм кулланыгыз. Һәм инде мин карыйм, монда тагын да күбрәк безнең караучылар. Һәм инде мин күрәм, менә Женя апа, сәлам. Сәлам. Хәерле иртәләр. Һәм инде хәзер син башлый аласың зарядканы, без рәхәтләнеп карыйбыз, һәм инде әлбәттә кабатлыйбыз. Уянабыз, дуслар, уянабыз, сәлкешләр. Хәерле иртә. Зарядканы башлыйбыз. Әйе, менә шулай инде безнең зарядка башланды. Ышанып калабыз, сез дә хәзер Женя апа артыннан кабатлыйсыз. Баштан башлыйбыз. Улар белән булышабыз. Дуслар, кемнәр зарядка ясый, языгыз. Мин ясыйм. Һәм аннарсы комментарийлар язып тормыйча Женя апа артыннан кабатлабыз. The pieces will come apart. This is universal art, moving faster than the light. I could vanish from your sight. Such a distance between us, we won't reach the world. We're about to expand, so don't let go. Is about to wait. Take my hand when the world
clouds reflect chaotic dance. This state of change is destructive. Force the quake within expanding forms. Don't look away. Our time is now. Soon everything will spin around. Your eyes in mine. Observe and feel you out. My heart is clean. When the world is about to my heart is clean. Oh, take my hand. When the world is about to end, take my hand. Take my hand. When the world is about to end, take my hand. When the world is about to end, take my hand. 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 When the world is about to end. Xayrli irta dostlar, kimler bizga qo'shildi ko'pdandan tugul. Esingizga tushiramiz, hozir bizning zaryadka bora. Bizning yaratgan xoreograf Jenya opa harakatlar ko'rsata. Hozirga shunday yoga harakatlari. Uyanamiz ham qabatlaymiz Jenya opa ortidan. Жырла деп айтасы сізге нені дей жыр керек. Жырла деп айтасы сізге нені дей жыр керек. Ей, сізге нені дей жыр керек. Сізінің қолыда жырлар қылсынды аш тілі керек. Ой жаны, сізге нені дей жыр керек. Ufa qozanı yuvarının bağanaları şarşı. Ufa qozanı yuvarının bağanaları şarşı. Ey bağanaları şarşı. Başınızga мұңар düşsə sizdə bulursunuz jırşı. Oy jаны, sizdə bulursunuz jırşı. Dostlar, bizning zaryadka devam ete. Endi shunday yoga harakatlarimizga ko'rsatdi Jenya opa. Biz endi davom etamiz. Jenya opa aytdi, hozir shunday hip hop harakatlari boshlana. Baribizda qabatlaymiz ham uyanamiz. Salat jini onlayn zaryadka. Yuragim biba, sizasini jibarmana. Dün bilan birga, suyasingmi jibarmana. Shikar irinlar, buz ko'pi ko'zlar, tortilgan qillar, suzilgan talyan. Shikar irinlar, buz ko'pi ko'zlar,
Tortılar kıllar Suzula tarya Pikildi saat Irda turdi Irda turdi Irda turdi Pikildi saat Irda turdi Irda turdi Irda turdi Böz idi Unikimi ne degan o göz idi Quvvatli ziyrak qamchi do'z idi Hazir ko'rib ko'z indi Nishi ko'ngil yashab bila biz indi Bizga o'rin az DJ qilana kelib beri bas Mana senga men aydashim rap bas Do'stingni chaqir ulda ortiq bo'lmas Yuma shiber qizlarni men yaratam Holar borsida mening do'stlar uchun do'stlarimni bo'lib taratam Yuma shiber qizlar dikalar mening ishim pochtak Seni ko'rgandan beri men so'ralmayman erkinlab Yuma shiber qizlarni men yaratam Holar borsida mening do'stlar uchun do'stlarimni bo'lib taratam Yuma shiber qizlar dikalar mening ishim pochtak Seni ko'rgandan beri men so'ralmayman erkinlab Yıldızlar gökte yuvaldı Seni kütem etraf Kurışırız mülken biz tağın bildirmi Şuna dilemi jibergen Yakın tukta ne kilden yanıma Söz verirge aşıkma Жерлем тыңла Біз болар біз бірге Бәркім кірмес ораға Ерегім тибіз сезесің ме Хислеріңнен қорықма Түн білін бірге сүйесің ме Сенсіз түнер юғала Yüreğin biber Sizesine jiberme ana Gün bilen birge Süyesine jiberme ana Yüreğin biber Sizesine jiberme ana Gün bilen birge Taqimqat xayrli irta do'stlar, Salat Jina onlayn biz davom etamiz. Esingizga tushiraman, hozir bizning bor zaryadka, siz ekranlarda ko'rasiz, bizning yaratgan xoreografi bizni o'lda bo'lsa Jenya opa, u hozir harakatlar ko'rsatadi, hozir endi harakatlar og'irroq ketdi, lekin biz boribizda qobatlaymiz. Bir ko'p kommentariyalar kela, biz ularni so'ngroq o'qirmiz, chunki hozir biz yasaymiz zaryadka.
сезесің мекен шуны ақ бораннар урап алса барсың мекен юлны сен де шулай сағына қалсаң орама жерлеріне жыр болып керек керілсін астылы жүрегіме сен де шулай Dostlar, зарядка devam etər. Tatarcha trap ketdi.
Шулай итеп, дуслар, хәерле иртә, тагын бер кат безнең зарядка тамам. Әйдәгез әле алкышлыйк үз-үзебезне, һәм без дәвам итәбез. Тагын бер кат хәерле иртә, кемнәр безгә күптәннән түгел генә кушылды. Кабатлыйм. Хәзер безнең уза сәләт җыены онлайн. Бүген булачак 12 сәгатьлек туры эфир һәм без башладык. Берничә мизгелдән булачак безнең ачылу тантанасы. Һәм инде монда комментарийларны укыйм. Монда язганнар иде, нинди җырлар булды зарядка вакытында. Ул җырларны башкарды, мәсәлән, безнең сәләт дусларыбыз Айгөл, Зарина Павильданова, Малси Music ремикслары. Ул кешеләр әле бүген бу җыенда чыгыш ясыйлар. Сез аларны күрерсез, сез аларны ишетерсез. Чыннан да җырлар бик шәп булды. Һәм инде аерым рәхмәт безнең яраткан хореографыбызга Женя апа. Рәхмәт сиңа. Комментарийларны укыйбыз. Мин, мәсәлән, хәзер YouTube-ны карыйм, монда безне 400 кеше карый, шулай ук әйтеп китәм. Сез безне карый аласыз Instagramда, ВКонтактеда һәм YouTube-та. Хәзер, дуслар, мин бер сорау бирәм, сез комментарида языгыз. Сәл кешеләр, кәеф ничек? Ага, китте комментарийлар. Вау, бик күп комментарий, бик күп аланнар. Бүген бит безнең белән 19 алан, әйтеп китәм. Бүген безнең белән Сәләттел, Раушан, Гайрәт, Шәхес, Олимп, Осталар бистәсе, Биләр каласы, Санак, Акбүре, Имәнкәй, Болгар туган тел, Саба, Азнакай, Тулпар, Самара, Батыр, Рухият, Яршаллы һәм Иске Казан. Шәп дип барысы да язалар. Афәрин, чыннан да афәрин, бик зур рәхмәт. Һәм инде берничә мизгелдән, берничә минуттан безнең булачак шундый рәсми рәвештә ачылу тантанасы. Шуңа күрә сәл кешеләр җыелабыз, барыбыз да җыелабыз, уянабыз, кемнәр әле уянмады. Һәм инде берничә сүз әйтеп китәм бүгенге программа турында. Ул чыннан да бик кызыклы очрашулар, чаралар сезнең өчен әзерләнгән. Мәсәлән, әлбәттә без бүген күп кенә комментарийлар укыйбыз. Бүген безнең булачак шахмат турниры, кич белән безнең мәсәлән булачак интеллектуаль турнир һәм безнең кунакта булачак Борис абый Белозеров, кемнәр инде теге елны форумда булды, аны бик яхшы белә. Кемнәр ЧГК турнирын карый, аны бик яхшы белә. Ул бүген безнең белән элемтәдә булачак. Кич белән безне шулай көтә сәләтле фатирник Илназ абый Сафиуллин, Зарина Павильданова, Айгөл чыгыш ясый, һәм без шулай ук бергә алар белән бергә җырларбыз. Гомумән бүген көн дәвамында мин кабатлыйм 12 сәгатьлек туры эфир сезне көтә, күп кенә чаралар. Шуңа күрә сез безнең белән бергә булыгыз. Берничә минуттан безнең булачак ачылу тантанасы. Без әлбәттә әлем күтәрәбез. Ул шундый виртуаль әлем булачак. Без сез аны күрерсез. Әлбәттә сәләт гимны яңгыраячак. Мин ышанып калам, шулай менә сәләт гимны яңгыраган вакытта сез дә ул гимны сезнең телефоннарыгыз янында, өйләрегездә, ноутбуклар янында бергә җырларсыз. Әйдәгез тиз генә комментарийларны укып китим. Кайсы аланнар монда, гомумән? Мин күрәм, Биләр каласы дип язганнар. Гайрәт, Тел, Гайрәт, Самара, Сәләт Азнакай монда, Санак монда. Гайрәт, бик күп Гайрәт, Осталар бистәсе, Тел аланы күрәм, Батыр, Яр, кемдер язган? Яршаллы, Гайрәт, Биләр, әле смайликлар барысы куялар. Биләр, мәсәлән, ул алма смайлиге. Самара, мощный Азнакай дигән. Бик күп комментарийлар китте. Мин өлгермим укырга. Алар менә тиз узалар. Акбүре, Рух дигән. Саба, Гайрәт, Санак, Раушан, Саба, Рух. Кемдер дигән? Минзәлә безнең белән. Әйдәгез булай, хәзер языгыз, кемнәр кайсы шәһәрдән безне карый, кайсы авылдан, кайсы районнан. Языгыз, кемнәр Казанда яши, Чаллыда, Мәскәүдә, Нью-Йоркта, белмим, Австралиядә, Германиядә. Кемнәр кайсы шәһәрдән безне карый, кайсы районнан, авылдан, кайсы төбәктән. Языгыз зихар өчен. Аланны түгел, менә кайдан сез? Кайда сез яшисез, кайда сез хәзер торасыз, кайда сез хәзер самоизоляциядә. Казан безнең белән, Яршаллы.
Һәм инде берничә мизгелдән безнең булачак ачылу тантанасы безнең белән элемтәдә булачак Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрының беренче урынбасары Тимур Абый Сөләйманов һәм Сәләт яшьләр үзәге директоры Айгөл аба Габдрахманова берничә мизгелдән сез дә аларны күрерсез үзегезнең экраннарыгызда ишетерсез һәм инде безнең шундый рәсми рәвештә ачылу тантанасы булачак. Аннары соң без әлемне күтәрәбез һәм безнең әле булачак Сәләт проектлары җитәкчесе Әдип Әлмир Җәүдәт Абый Сөләйманов белән әңгәмә, аның белән дә без туры эфирга чыгарбыз. Менә монда китте тоташу һәм инде әйткәнемчә берничә мизгелдән без кунакларыбызны күрербез. Менә мин күрәм. Исәнмесез, Тимур абый, исәнмесез, Айгөл апа? Сәлам. Хәерле иртә. Иртә. Ничек хәлләрегез беренчедән? Шәп. Алда гөл хәй, алда гөл хәй. Монда рәхәт шуны бел. Сәлам ислам, сәлам сәләт аланы. Сәлам, хәерле иртәләр. Мин кызганыч менән хәзер ишетмим. Менә бу моментта сез мине ишетәсезме? Әйе. Шәп ишетелә. Сез мине ишетәсез. Ярый, бик шәп. Димәк, сәлкешләр, әйдаманнар безне күрә, карый. Иң беренчедән Тимур абый, сиңа сүз. Сәлам сәләт, сәлам сәркешләр, сәлам сәләтлеләр. Кәйфләрегез ничек? Һәрберсе идән шәп дип әйтәләрдер. Мин сезне ишетәм кебек, бергә YouTube'ка карап, кемдер Instagram'да күзәтеп без зарядка ясадык. Кәйфләр күтәренке, кем кайда булса да, кемдер Казанда, кемдер Татарстанда, төрле районнарда, кемдер Русиядә, кемдер хәзер Американың Кушма Штатларында, кемдер Европада. Ләкин һәрберебез бер дулкында, сәләт дулкынында, күңелләрдә сәләт һәм кәйфләр күтәренке. Менә монда кояш, мин Казанда һәм мин сәләттә. Ниһаять, бүген тарихи мизгел, сәләт космоска чыга, сәләт яңа дәрәҗәгә чыга һәм без бергәләшеп, рәхәтләнеп, бүген сәләтнең онлайн форумын үткәрәбез сезнең белән бергә. Һәм һәрберегезнең тавышы тагын да әйбәтрәк хәзер ишетелә. Бер әйбер ул биләрдә җыелу. Әлбәттә, һәм теге сәхнәдән карап, сезне күреп, бер тавыш, көчле, дәртле тавыш ишетелә. Булай һәрберегез комментларда яза ала, сораулар бирә ала. Минемчә ул тагын да икеләтә. Кызыклы тәҗрибә. Шуңа күрә афәрин, без бергә, без бердәм һәм Яшьләр эшләре министрлыгы исеменнән шулай ук мин котлыйм менә шундый яңа тәҗрибә белән сәләт командасын. Афәрин оештыручыларга. Матур көннәр безгә бер дулкында. Афәрин, чыннан да афәрин, Тимур абый, бик зур рәхмәт. Айгөл апа, сүз сиңа, рәхим ит. Хәерле иртә, сәләт аланы, хәерле иртә, сәләтлеләр, барлык сәлкешләр, әйдаманнар, баш җитәкләр, остазларыбыз. Бүген шундый шәп кәеф белән уяндым, чөнки бүген безнең чынлап та тарихи мизгел, беренче сәләт җыены онлайн форматында уза. Кем катнашырга тели, барлык кеше дә теркәлде һәм менә без барыбыз да һәрберебез өйдән булсак та барыбыз да сәләт мөхитендә һәм ул чынлап та сизелә. Белмим ничек сезнең һәрберегезнең, әмма мин сизәм, әмма энергия ташып тора һәм бүген шундый кызыклы, файдалы һәм чынлап та сәләтле көн булачак дип өметләнеп калам. Без әле сезнең белән дәвамында барыбыз да күрешербез, аралашырбыз. Siz rəxətlənib һәрберегез яңа сәлкешләр белән танышыгыз, үзара аралашыр өчен менә дигән мөмкинлек. Тиздән җәй көне яңадан очрашырбыз, барыбыз бергә. Белмим нинди форматта, ләкин очрашулар инде башланды, дәвам итә. Шуңа күрә бүген дә шундый сәләт җыены онлайн форматында беренче тапкыр узачак һәм ул шәп узачак дигән шикләүләр һич тә юк. Барысы да чынлап та шәп булыр, сәләт шәп булыр. Һәм мин сезгә барыгызга да матур көннәр телим һәм шушы җыен бик тә яхшы үтсен. Һәм инде безнең менә шундый мизгел килеп җитте. Рәсми рәвештә без безнең җыеныбызны башлап җибәрергә әзербез. Сез әзерме, сәлкешләр?
алар әзердер дип уйлыйм. Һәм инде барабанный дробь дип атала инде безнең беренче сәләт җыены онлайн ачык дип игълан ителә. Әфәрин! Әфәрин! Ашкына еракларга тели күпләр белергә ул яңа дуслар табарга җилкендер йөрәкләрне ашкын дустан биеклеккә еллар үтеп яшелекне иләт сине изгелеккә. Ура! Әфәрин, ура! Әфәрин! Чыннан да әфәрин. Инде безнең җыен ачык дип игълан ителде. Бик зур рәхмәт. Тимур абый, бик зур рәхмәт. Айгөл апа, сезне күрүмә мин бик шат. Бирегез, менә шулай виртуаль. Вау! Әфәрин! Башлыйбыз. Рәхмәт Тимур абый, рәхмәт Айгөл апа, менә шундый виртуаль форматта безнең узды ачылу тантанасы. Бу безнең сәләт җыены онлайн. Без онлайнда, һәм инде мин әлегә менә комментарийларны укымадым. Менә хәзер ачтым, монда ура, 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 барысы да ура дип язалар, әфәрин дип язалар. Бик зур рәхмәт. Сәлкешләр, әйдаманнар, кемнәр инде менә бу вакытка уянды. Без тагын бер кат сезне сәламлыйбыз һәм инде әлбәттә без сезне котлыйбыз. Чөнки сәләт җыены онлайн шундый рәсми рәвештә, официаль рәвештә ачык дип игълан ителде. Тагын бер кат рәхмәтләр Тимур абый сиңа, Айгөл апа сиңа. Әйтеп китәм, без әле менә Айгөл апа белән тагын эфирга чыгарбыз. Ул инде шундый көндезге төшке аш вакытында булачак. Ул яр әлегә сюрприз булып торсын. Без инде дәвам итәбез. Шулай ук әлбәттә берничә мизгелдән, берничә минуттан без элемтәгә чыгабыз сәләт проектлары җитәкчесе белән Әдип Әлмир Җәүдәт абый Сөлейманов. Сез шулай ук аны тиздән күрерсез, ишетерсез, ул сезне сәламләр. Без әлегә көтәбез, әлегә тоташабыз Җәүдәт абый белән. Әлегә әйтеп китәм, тагын бер кат кемнәр безгә әле генә кушылды. Чөнки монда безнең караучылар, туры эфирне караучылар тагын да күбәя. Мин менә карыйм YouTube'да безнең, 430 кеше безне карый. Безне шулай ук дуслар, мин бүген күп тапкыр кабатлыйм. Сез безне карый аласыз YouTube'да, ВКонтактеда һәм Instagram'да. Безнең хәзер шундый параллель рәвештә бара туры эфирлар. Шуңа күрә сез кушылыгыз, шулай ук сәл кешеләрне, дусларыгызны чакырыгыз. Алар да кушылсыннар, шулай ук лайклар куйыгыз. Һәм инде комментарийларны укырга без бүген көн дәвамында тырышырбыз. Монда инде күбесенчә күп кенә смайликлар һәм аламнар исемнәре. Әйе, Җәүдәт абый белән берничә мизгелдән чыгабыз элемтәгә. Хәзер мин әйткән идем, кемнәр кайда яши? Кайсы шәһәрдә, кайсы авылда языгыз, әйдәгез карыйк, кемнәр каян, бәлкем чит илләрдән бардыр безне караучылар. Бүген безнең көндез әле булачак шундый ватандашлар белән элемтә, Австралия, Канада, Төркия, Стамбул белән без тоташабыз, ватандашлар белән сөйләшербез, белешербез, ничек анда хәзер хәлләр. Хәзер инде менә китте безнең звонок һәм карыйбыз. Берничә мизгелдән без чыгабыз элемтәгә Җәүдәт абый белән. Җәүдәт абый, исәнмесез? Исәнмесез? Сәлам. Инде Җәүдәт абый, без элемтәгә кергән идек, Тимур абый белән, Айгөл апа белән, аларны да күрдек, ишеттек. Сәләт җыенын онлайн без ачык дип игълан иттек, әлемне күтәрдек, шундый виртуаль рәвештә булса да әлемне күтәрдек. Хәзер инде сүзне тапшырасы килә сезгә. Рәхим итегез. Рәхмәт, Ислам. Рәхмәт барчагызга. Рәхмәт бу бәйрәмне, бу җыенны ясаучыларга. Бүген безнең көне буе бәйрәм бергә булырбыз. Башыннан ук карап торам, зарядкаларны бергә ясап. Сәлам, Ислам. Сәлам, Тимур, Айгөл, сәлам, сәлкешләр. Сәлам, сәләт. Сәлам, дөнья. Сәләт Аллаһ әлеме шелтәрләрдә, дөнья шелтәрләрендә җилферди.
O bik dulkunlandırgıç. Salat aleme öterildi. Men özümni biler üstünde sizin bilen birge filtrlerde işkan gibi his etem. O bizning biler jiyinning filtrlerdagi üstdagi ko'kdagi davomi. Shunga ko'ra mening aytasim kela. Salam biler. Biz seni ko'ramiz. Sen bizning jonlarimizda. Biz seni salamlaymiz. Salam ezgi çeşme. Salam xo'jalar tavi. Salam biler halka. Salam barliq xalqlar, barliq bizni qarab turishlar. Biz salatlar, biz salkishlar, biz salat. Birinchi martaba bizning jiyinimiz 97-yilda 120 bola bilan boshlanib ketgan edi. Bilar yerinde. Uşaklar bilan, tamli ashlari bilan, tamli ruhi, tamli suylari, ham kuchli ruhi bilan biz ona qo'shildik. Biz ona davom etamiz. Mana hozir endi siltarlar kengliginde. Salamlayım. Rahmat aytam boshindaq barig'izga da qatnashuvchilarga ham o'ngishli kun tilayman. O'ngishli jiyin tilayman. Rahmat Javdat abi. Biz sizni guruhingizni big shot edik. Sizni eshittirga big shot edik. Rahmat sizga. Rahmat sizga baringizga. Haydagiz davom etamiz. Rahmat Javdat abi, shundan da biz davom etamiz. Bizning programma davom etadi. Javdat abi durust aytdi. Mana ul aytdi, men o'zimni mana bilarda shekilli his etaman. Mana men naq shulay o'zimni bilarda shekilli his etaman. Chunki mana biz ertan uyandik, yuvindik, zaryadka yasadik, ochilу tantanaсын o'tkazdik, alamni ko'tardik. Javdat abini eshitdik. Mana shundan da ko'ngilga big rahat bo'lib ketdi. Sizga da shulaydir deb o'ylayman. Kimga shulay hozir ko'ngilda rahat, shulay kommentariyalar qoldirig'iz. Biz o'qirga ularni tirishirmiz. Endi aytirga kerak, bugun bitali bizning onlayn vaqtlari, turkum vaqtlari da bo'lacak. Ul endi shunday onlayn, shulay onlayn formatda, lekin shunday konfidensial, o'z turkum, o'zi jila, o'z onlayn o'zlari jila, ularning onda o'zlarining ishlari, o'zlarining o'yinlari. Bizning programma qolganda men tag'in bir qat aytib ketam. Kimlar bizga ko'ptandan tugil aligina qo'shildi. Bugun bizning Salat jiyini onlayn ham 12 soatlik turi efir. Biz ertangi soat 9da boshladik. Ham endi bizning programma tamomlana kechki soat 9da ham kun davomida biz bizning bo'lajak choralar, master-klasslar, uchrashuvlar, kish bilan fatirnik, intellektual turnir, chaqirilgan qonaqlar, biz vatandoshlar bilan ilmtaga kiramiz, alanlarning direktorlari bilan ilmtaga kiramiz. Borisida siz kuzatib turig'iz, qarag'iz, big ko'p narsalar sizning uchun biz hozirladik. Salat jiyini onlayn virtual ravishda biz mana shunday jiyin o'tkazamiz. Tag'in bir qat sizga salom. Ham endi bir necha mezgildan bizning bo'lajak hali bir necha minutdan deb aytdik, Salat olanlari direktorlar bilan angama. Men so'zni topshiram kollegama Tahir abi Nasibullin. U shulay efirda bugun bo'lajak, u shulay bugun olib boruvchi, siz uni tezdan ko'rarsiz. Ona da salom, kommentariyalar osha, ona da salom yetkazarsiz. Hozirga endi aydagiz ozgina kommentariyalarni o'qib chiqib, kimlar bizni qoriy YouTube'da, kimlar VKontakteda, kimlardir bizni qoriy masalan Instagramda, menda masalan Instagramga kirib bir necha kommentariy o'qib olam. Bunda endi ko'pincha olanlar ismi ani men shaxsda ustalar bisasi tilni yaratam. Mana shunday kommentariyalar ko'proq. Men aytam, mana kim Tahir abi menda, o sizni ishda menda yuraklar Tahir abiga tezdan siz uni ko'rasiz, siz uni eshittirsiz. Shunga ko'ra tag'inda ko'proq yuraklar ona qo'yarsiz, tag'inda ko'proq like'lar ona qo'yarsiz. Ham endi shulay aytib ketam.
безнең берничә минуттан сәгать 10-да бит сәгать 10-да безнең булачак директорлар сәләт аланнары директорлары белән әңгәмә, аннары соң инде булачак төркем вакытлары, аннары соң очрашу һәм мәсәлән безнең булачак бүген төшке аш һәм кичке аш һәм төшке аш кичке аш вакытында безнең шундый мастер-класслар булачак. Безнең кунаклар белән элемтәгә чыгабыз һәм тәмле әйберләр пешерәбез. Бүген төшке аш вакытында Айгөл апа Габдрахманова, ә менә кичке аш вакытында Алина апа Садриева чыга эфирга. Айгөл апа белән без ясыйбыз тәмле эш пышмаклар. Алина апа белән без бүген ясыйбыз кыстыбый. Шуңа күрә сез дә әзерләнегез, бәлкем безнең белән бергә сез әзерләрсез ул тәмле нәрсәләрне, татар милли ашлары. Шуның белән, дуслар, сәгать 10-да бу студияда сез күрерсез Тахир абый Насыбуллина һәм ул сәләт аланнарының директорлары белән элемтәгә чыгачак, сөйләшер һәм белербез кем ничек әзерләнә, нинди аланнар быелны планлаштыра, директорларны күрербез, сөйләшербез һәм сорауларыбызны бирербез. Димәк, сәгать 10-да безнең белән булыгыз, сәләт аланнары директорлары белән әңгәмә. Болгар туган тел форумын без күптәннән көттек. Һәм ниһаять бүген без башлыйбыз. Быелны сезне көтә яңа стаханәләр, бик күп татар теле дәресе, кызыклы спикерлар һәм онытылмаслык мизгелләр. Без бик күп эш эшләдек. Минемчә, сезгә ошаячак бу изделәр бүтән кабатланмады. Дөньяда тылсым һәм әфсен юк дип уйласагыз, сез бик ялгышасыз. Җыр ул әфсен. Шул әфсенне әйткәндә кешене куандырып, елатып, биетеп, уйландырып, теләсә нәрсә эшләтеп була. Музыкантлар тылсымчылар. Шундый сәер. Мин сөйлим һәм һава вибрацияләре булдырам. Минем тавышым кечкенә электроннар булып проводлардан күчә һәм тагын да көчлерәк яңгырый ала. Мине барысы да ишетсен өчен. Шундый сәер. Ни өчен кайбер тавышлар безгә ошый, ә кайберләре юк? Күңелгә ятышлы булсын һәм матур яңгырасын өчен тавышларның бер-берсе артыннан килү тәртибен ничек билгеләргә? Бу чын тылсым. Мин яңгыравык була алам. Мин шыпырт була алам. Мин таң алдырам. Мин җыр. Мин тавыш.
Урын нинди хәтер саклый. Архитектура үзгәрә. Киемнәр далышына. Ә җир ничек үзгәрә? Гасыр тузаннары каплаган ташлар нинди серләр саклый. Музыка үзгәрә. Образлар, сүзләр, хәрәкәтләр үзгәрә. Мәдәният үзгәрә. Җир үзгәрми. Җир нинди энергия саклый? Шундый урыннар бар, энергияләре гасырлар буена саклана. Биләр энергиясе. Увидели этот огромный палаточный лагерь. Здесь очень хорошо, здесь свободой пахнет, хочется творить. Это удивительное место, я никогда не видела что-то подобное. Сәләт ул һәрвакыт белән бер адымда барды. Кешеләр акча түләп белем алалар. Сәер белем бирүчеләрдән. Монда инде вакыт белән сыналган кешеләр килә. Хочется пожелать преподавателям, хореографам, педагогам, чтобы они интересовались тем, что происходит сейчас в хореографической сфере. Любить детей, с добра им желать хорошего. А детям вот хороших педагогов желаю. Мында яулыктан балалар үшін, мында бір-екі күннен ғана болса да келіп, мындағы рәхәтлікні көріп кеткен балалар үшін де мен бик шатмын. Яңа хисләр, яңа тойгылар, яңа кичерешләр күрәбез. Үсеш күренә, мәгънә белән тула. Балалар килә, сыйфатлары арта. Мин бу форумга бикләгәсем килә, бәләкәй чактан мастер-класслар бик кызык. Для меня главное, чтобы им самим было не скучно заниматься тем, чем они занимаются, не из-под палки. Жюри белән сөйләшәсең, аналар белән диалог корасың. Мондый мөмкинлекләр булганда бүгенге көндә сәләт тудырган мөмкинлекләр, әлбәттә, моның белән кулланырга кирәк. Балаларга биргән кертем, ул киләчәккә кертем. Если вы будете усердны, то вы свернете любые горы. Кулда каләм, ат бит кәгазь, язасы да язасы. Күңелгә җим, аңга ризык, тәнгә дәрман саласы, кыл тибрәтеп аласы. Кулда каләм, ат бит кәгазь, чакма белән чакма таш. Каләм кәгазьгә тигәндә, мин үзем утка охшаш, мин үзем оттан тоташ.
сызак кәгазьгә ташып чыккан хисләрне, кояш нурлары җылыта каләм сызган битләрне, шигырь яткан битләрне. Син бу җайны төрлечә уздыра ала идең. Сайлау мөмкинлегең дә зур булгандыр. Ләкин ниндидер көч сине монда алып килгән. Ул көч иҗат. Ул көч интеллект. Ул көч камиллеккә омтылу. Ул көч сәләт. Һәм син шул көчнең үзәгендә. Бүген, менә хәзер, шушы мизгелдә һәм гомерлеккә. Синең тормышыңда яңа этап, сәләт этабы башлана. Язмышыңда яңа күпер, сәләт күпере салына. Ул күпер сине дәүләтләр, континентлар, материклар, бөтен җир шары белән тоташтырачак. Ул күпер галәмгә юл табарга булышачак. Ә галәм ул син. Монда зур гына үзгәрешләр, шартлар яхшыра, сменалар күбәя, төрле һөнәрләрне өйрәнергә мөмкинлекләр арта. Без үзебезнең телебезне, гадәтләребезне сакларга тиеш. Безнең милләт көчле булырга тиеш. Сезгә барыгызга да уңышлар, исәнлек, саулык. Бик шат сезне күрергә, рәхмәт сезгә. Сәлам сиңлек, ничек Сәләт хәрәкәте. Татарстан Республикасы балалары һәм яшьләрнең сәләт
Һәркемнең йөрәгендә зур галәм яши. Һәркем аерым бер дөнья. Син лидер. Димәк, син башкаларга да үзләрен табарга, галәм киңлекләрен ачарга ярдәм итә аласың. Нишләргә соң? Камиллеккә омтыл. Һәм нәкъ менә шул чакта уңыш сиңа яңа канатлар куя. Уңыш сине очарга өйрәтер. Уңышсызлык исә көчле итәр. Димәк, мин Син лидер, син үрнәк. Илһамлан һәм башкаларны илһамландыр. Хыяллан һәм бар дөньяны хыялланырга өйрәт. Чөнки син лидер. Син чиксез галәмнең нигезе. Дуслар, барыгызга да сәлам. Ниһаят, мин дә Сәләт онлайн җыенына кушылдым. Минем исемем Тахир абый һәм бүген мин сезнең белән көн дәвамында шушы онлайн җыенда булачакмын. Димәк, дуслар, әйдәгез бераз программа турында сөйләшеп китик. Бүген чыннан да бик эчтәлекле бер программа каралган һәм инде якын киләчәккә килсәк, нәкъ менә хәзер без турыдан-туры эфирда элемтәгә керәчәкбез төрле аланнарның баш җитәкләре белән, директорлары белән. Күрәмсез, иртә беләннән бирле инде үз аланыгыз өчен комментарийларда җан атасыз. Димәк, без аланнарның директорлары белән турыдан-туры эфирда сөйләшкәндә, сез дә үзегезне кызыксындырган сорауларны комментарийларда яза аласыз. Әйе, күрәм, сәлам барыгызга да. Шәп комментарийлар. Әйе, сорауларны бирегез һәм инде кем белән, бәлки нәкъ менә синең сорауны без бүген баш җитәкләргә яңгыратырбыз. Димәк, дуслар, инде кичкә тагын программага килсәк, кич белән менә дигән бер чара каралган. Шәхсән мин бик каты яратам шигырьләр. Мин шигырьләргә гашыйк кеше һәм инде шәхсән мин үзем бу чараны бик көтәм. Бүген безнең сәгать 5:30 минутта узачак шигъри батл. Әгәр дә сез шигырьләр язасыз икән, шигырьләр сөйлисез икән һәм гомумән шигырьләргә гашыйк кеше икән минем кебек, бу шигырьләрегезне, үзегезнең теләгегезне җиткерегез әйдәманнарга һәм кем белә, бәлки нәкъ менә синең белән бергә без бүген кичке сәгать 5:30 минутта туры эфирда онлайн җыенда шигырьләр сөйләрбез. Димәк, дуслар, әйткәнем кебек, хәзер без директорлар белән элемтәгә керәчәкбез һәм инде сәгать 10-нан алып 11-нче яртыга кадәр без биредә Сәләт Гайрәт аланының директоры Ринат апа белән очрашачакбыз. Шулай ук Сәләт Саба аланы баш җитәге Гатина Гөлназ апа, Сәләт Биләр каласыннан Алмаз абый белән очрашачакбыз, Сәләт Азнакай аланыннан Алина апа, Акбүре аланыннан Валиулина Айгөл апа, һәм Сәләт Имәнкәй аланыннан Шәйхетдинова Ләйсән апа, Сәләт Рухият аланыннан Лиловая, Пантовая, Айсулу апа, Нуруддинова. Димәк, дуслар, инде әйткәнемчә, комментарийлар ачык, сорауларыгызны бирә аласыз һәм күрәм беренче шалтырату килә һәм шалтырата безгә Ринат апа Ханзарова. Сәлам, Тагир абысым. Сәлам, Сәләт. Ничек хәлләр? Барысы да әйбәт, рәхмәт. Сезнең ничек? Бездә дә барысы да шәп. Ринат апа, бүген чыннан да бик шәп көн, чөнки без аны Сәләт җырлары белән башладык, Сәләт җыены белән башладык. Ринат апа, син Сәләт Гайрәт аланының өлкән әйдәманы һәм шундый сорау бар, Ринат апа. Менә мәсәлән, Сәләт Гайрәт аланын бары тик 5 сүз белән генә тасвирлый алсаң, нинди 5 сүз белән аңлата алыр идең безгә Сәләт Гайрәт аланын? Ул инде ут, Сәмрух, Гайрәт, мөмкинлекләр әлбәттә, яңа дуслар һәм гайрәт. Гайрәт 2 тапкыр булды, миңа калса Гайрәт 10 тапкыр булса да куркыныч түгел. Рәхмәт, Ринат апа, һәм тагын шундый сорау бар. Нинди топ яңалык бар Сәләт Гайрәт аланы буенча быелны? Иң төп яңалык ул кайсысы? 2019 елдан без зурайдык. Хәзер безнең 60 бала түгел, хәзер инде 220 кеше булачак. 220 катнашучы булачак, шулаймы? Әйе. Хәзер инде без Лаеш районына күчтек, Йылдызлы базасында. Безнең юнәлеш ул кино һәм телевидение, һәм безнең балалар үз куллары белән видео төшерәләр.
Шәп, бик зур рәхмәт, Ринат апа. Демәк, бу видео смены дөрес аңлаган булсам, менә монда күрәм, комментарийларда сезнең сәлкешләр комментарийларны тиздән шартлаталар бугай, чөнки барысы да супер гайрәт, ут, Ринат апа дип яза. Рәхмәт, Ринат апа. Һәм инде тагын бер шундый сорау бар. Нәрсә теләр идең син сәләт гайрәт аланына барырга теләгән сәлкешләргә? Ул әлбәттә инде елмаерга кирәк сезгә һәм заявканы бирергә. Әйе, әлбәттә, елмаю һәм гариза тутыру. Бик зур рәхмәт, Ринат апа. Безнең белән элемтәдә сәләт гайрәт аланының өлкән әйдаманы Ринат апа иде. Бик зур рәхмәт һәм хәерле көннәр телибез. Сау булыгыз. Рәхмәт бик зур, сау булыгыз. Шәп, димәк, видео смена, дуслар. Мин дә видеоларны төшерергә, видеоларны карарга бик яратам. Әгәр дә сез YouTube'та, мәсәлән, блогер булырга телисез икән, миңа калса, сезгә нәкъ менә хәзер portfolio-salat.ru сайтына кереп, гайрәт аланына гариза тутырырга кирәк. Һәм инде монда комментарийлар бер дә тынмый, барысы да Ринат апа өчен җан ата. Яхшы. Димәк, дуслар, хәзер без алга таба барабыз. Киләсе алан булачак безнең сәләт саба аланы. Мин үзем сәләттә инде бик күптән, ләкин кызганычка каршы сәләт саба аланына барып булмады. Бәлки бүген без сәләт саба аланын баш итәге белән очрашкач, үземне сабада булган кебек хис итәрмен. Димәк, дуслар, әйткәнемчә, бик тиздән безнең белән элемтәгә керәчәк Гөлназ апа Гатина. Һәм инде мин искә төшерәм, дуслар, безнең бүген онлайн форумның хэштегы ул да булса онлайн сәләт. Онлайн сәләт һәм инде бу хэштег белән сторислар көтәбез, постлар көтәбез һәм сездән фидбэк дип әйтсәк тә була. Димәк, дуслар, алга таба барабыз һәм инде минем хәтерләтеп китәсе килә тагын да әйберне. Комментарийларда, дуслар, сорарга онытмагыз, чөнки без монда баш җитәкләр белән элемтәгә керәбез, бәлки сезне ниндидер сораулар кызыксындырадыр. Смена кайда узачак? Бармы ул сменада бассейн? Ничек ашаталар? Миңа калса, бу сораулар барысы да бик мөһим сораулар. Әйе, күрәм монда комментарийларда Гөлназ апаны инде барысы да көтә. Гөлназ апа, һәм монда барысы да шыршы куя. Шыршы, елка, ул нәрсәне аңлата? Шыршы, ни өчен шыршы? Аха, бәлки ул сәләт саба аланының логотипыдыр. Әйе, дуслар, Гөлназ апа инде безнең белән элемтәдә. Сәлам, Гөлназ апа. Сәлам, Тахир абый, барыгызга да сәләт сабадан кайнар сәламнәр. Гөлназ апа, без сине күрергә бик шат. Әйтеп китәсе килә, Гөлназ апа әйдаманнар ярышының җиңүчесе һәм гомумән бик уңган, бик шәп баш җитәк һәм директор, сәләт саба аланының директоры. Гөлназ апа, әйдә берничә сүз әйтеп китик әле сәләт саба аланы турында. Безнең караучы тамашачыларга. Сәләт саба аланы ул үзенең өчен 2005 елдан башлаган алан һәм без бу ел бөтенләй ракурсын үзгәртәбез. Безнең яңа үзенчәлекле юнәлеш булачак, ул да булса заманча мәдәният. Әгәр инде сез заманча мәдәниятның нәрсә икәнен беләсегез килә икән һәм гомумән сезгә ниндидер яңа юнәлеш һәм яңа үзгәрешләр кирәк икән, димәк без сезне сәләт саба 2020 аланда көтәргә әзер. Шәп, рәхмәт бик зур, Гөлназ апа, дөресен әйткәндә заманча мәдәният дигәч, үземнең дә бу аланга барып кайтасы килде. Шәп. Алайса берничә тагын сорау бар. Менә монда барысы да комментарийларда шыршы җибәрәләр. Шыршы, ни өчен шыршы? Гөлназ апа. Шыршы, чөнки ул безнең сәләт саба аланының беренчедән төп символикасы. Әгәр инде сез игътибар итсәгез, безнең бөтен җирдә шундый S хәрефенә охшаган һәм шыршыга охшаган эмблема һәм ул безнең аңлата һәрвакыт яхшылыкка карап үсүебезне һәм бөтен Саба районының шулай гербларында да шыршы сурәтләнгән һәм без нәкъ менә шуңа күрә аны үзебезгә алырга булдык. Саба С хәрефе һәм шыршыны аңлата безнең эмблемабыз. Бик зур рәхмәт, Гөлназ апа. Менә син бүген заманча мәдәният, яңа юнәлешләр турында әйттең. Менә шундый кызык, креатив бер сорау бар синең өчен. Ничек син күрәсең сәләт саба аланын, мәсәлән, 5 елдан? Инде 5 елдан сәләт сабаны тагын да көчлерәк, тагын да дәртлерәк, инде иң көчле аланнарның берсе итеп күрәм. Мин ышанам, Саба син үсәчәксең, син алда тагын да зур уңышлар һәм зур җиңүләр көтә. Бик зур рәхмәт, Гөлназ апа. Без дә сиңа зур җиңүләр телибез һәм инде күрәбез монда комментарийларда барысы да бик каты ярата сәләт саба аланын һәм без дә сине бик каты яратабыз. Күрешербез форумнарда, Гөлназ апа. Хәерле көннәр. Хәерле көннәр.
Димәк, дуслар, безнең белән әле генә туры эфирда Гөлназ апа Гатина иде. Әгәр дә сез заманча мәдәният белән шөгыльләнергә телисез икән, әгәр дә шыршылар арасында үсеш алырга телисез икән, рәхим итегез Сәләт Саба аланына. Димәк, дуслар, мин сезнең исегезгә төшерәм, комментарийларда сорауларны бирә аласыз. Менә монда күрәм лучше. Ничә сум путевка тора дигән сораулар, әлбәттә бу бик мөһим сораулар һәм барысы да әлбәттә миллионларча шыршы җибәрә, нәкъ менә хәзер безнең комментарийларда. Безнеке Саба баба дигән хәтта монда кричалкалар да язалар. Биләр җирен кыздыра Сәләт Саба. Кадерле сәлкешләр, безнең белән булганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Һәм инде без алга таба барабыз, аланнар белән танышуны, аланнарның директорлары, баш җитәкләре белән танышуны дәвам итәбез. Һәм киләсе булып без элемтәгә керәбез. Сәләт Биләр каласының баш җитәге директоры Алмаз абый Габдулбаров белән. Кем белә Алмаз абыйны, языгыз комментарийларда, нинди ул Алмаз абый? Нинди ул Алмаз абый? Әйе, дуслар, тиздән безнең белән туры эфирда тоташачак Алмаз абый һәм мин инде күрәм, монда Эльвира яза, Алмаз абый лучший. Әйе, ракеталар күрәм, күп кенә ракеталар. Нәрсәсен ул Сәләт Биләр аласының логотипы, эмблемасы, символикасы. Әгәр дә мин дөрес хәтерләсәм, ул алма. Мин алманы үлеп яратам. Мин бик каты яратам алма һәм Биләр каласын яратам. Менә күрәсезме, безнең комментарийлар инде кызарып бетте, кып-кызыл, чөнки монда безгә кушылды Биләр каласының сәркешләре һәм әйдаманнары. Яхшы. Димәк, топ, шәп кулдаш. Димәк, монда Алмаз абыйның хәтта кулдашы да безнең белән бергә. Димәк, biz davam итәбез һәм көтәбез Алмаз абыйның безгә тоташканын. Һәм инде әйдәгез бераз тагын бүгенге көн турында сөйләшеп китик. Безнең иртә белән булды менә дигән зарядка, ачылу тантанасы, барысы да нәкъ менә чын Биләрдәге кебек. Һәм инде хәзер без аланнарның директорлары, баш җитәкләре белән танышабыз. Һәм без алар белән бүген көн дәвамында танышачакбыз. Яки борчылмагыз, дуслар, әгәр дә хәзер бары тик 6-7 аланның баш җитәкен генә күрсәгез, сез аларның барысын да күрәчәксез. Шуны әйтәсем килә, бүген безнең белән барлыгы 19 алан бар һәм һәрбер аланның директорлары белән без бүген очрашачакбыз. Димәк, дуслар, ниһаять Алмаз абый белән күрешергә без әзер һәм безгә тоташа Алмаз абый. Сәләм, Тохир абый. Сәләм. Сәләм. Ничек хәлләр, Алмаз абый? Хәлләр шәп, Аллага шөкер. Сәләм. Сәләм, Алмаз. Шундый сорау бар. Син кайда хәзерге вакытта син каян кирдең безнең белән элемтәгә? Чынлап кына әйткәндә, хәзерге вакытта мин самай изоляциядә утырам, Балтачта, туган йортымда, менә бүтән бүлмәдә әни мине тоже YouTube'тан карап утыра. Кирип монда карам, нигәдер телефоннан карый. Балтачта утырам әлегә, туганнарым белән. Шәп, Алмаз абый әйткәндә, безне хәзер 390 кеше карышлы Ганиләр дә карый һәм барысы да белергә тели, нинди булачак Сәләт Биләр каласы. Шуңа күрә шундый беренче сорау, нәрсә көтә бу елны Сәләт Биләр каласын? Сәләт Биләр каласы әлбәттә үзенең юнәлешен бу елны дәвам итәчәк. Безнең юнәлеш тарих белән археология, экология. Ягъни без тарихны өйрәнеп, бабаларыбызны барлап инде яңа буын үстерергә тырышабыз. Һәм яңа команда бу елны, яңа концепция дип әйтсәк тә була, Canva аны сер итеп калдырам бу елга, ләкин балалар инде бүген әз генә беләчәкләр һәм алга таба дагын безгә баручы сәркешләр беләчәкләр. Бик зур рәхмәт, Алмаз абый. Менә комментарийлардан күрәм, барысы да сине бик ярата, чөнки Алмаз абый топ, Алмаз абый лучший дип барысы да язалар. Алмаз абый, әйдә бераз синең турында сөйләшеп китик. Кайчан син Сәләткә килеп эләктең? Нинди юл уздың Сәләттә директор булу өчен һәм хәзерге вакытта Сәләт Биләр каласын җитәкләп яңа үрләргә алып бару өчен? Үзенең юлын турында, Сәләт юлын турында бераз сөйләп китәрсең микән безгә? Рәхмәт, бик зур. Минем инде тарихым Сәләттә башланып китте 2013 елда. Шәхес ул вакытта КВН дип аталайды, шунда башланып китте. Шулай ук мин күп тапкыр Сәләт Сана каланнарында булдым, Сәләт Биләр каласында Сәләт Биләр каласында 2018 елда әйдаман булып килеп эләктем. Һәм дә инде менә
bir ел әйләмән булдым, bir ел өлкән булдым, менә бу ел директор булып барам. Алла бирсә. Шәп, Алмаз абый, демәк син сәләттә барлык елны уздың һәм инде без синең белән бүген күрешүгә бик шат. Барысын да көтәбез, шулай ук Сәләт Биләр каласында. Алмаз абый, бик зур рәхмәт безнең белән бүген элемтәгә кергән өчен, сиңа уңышлар телибез һәм гомумән Сәләт Биләр каласына уңышлар телибез. Хәерле көннәр, Алмаз абый. Рәхмәт бик зур, Тахир абый, сиңа да уңышлар. Сау булып торыгыз барыгызда. Күрешербез. Пока. Димәк, дуслар, безнең белән Сәләт Биләр каласының директоры Алмаз абый элемтәдә иде. Һәм инде без озакка сузмыйча дәвам итәбез. Алда безне көтә Азнакай аланының директоры Алина апа белән очрашу. Бармы монда Азнакайлар? Күрим әле сезнең комментарийларны. Димәк, дуслар, бүген безне тагын көтә төркем вакытына кадәр Азнакай аланы белән очрашу, Акбүре аланы белән очрашу, шулай ук Сәләт Имәнкәй аланы белән очрашу һәм Йомгаклый беренче блокны, ул да булса Лиловый Пантовый Сәләт Рухият аланы. Дөресен әйткәндә, мин үзем дә узган елны Сәләт Рухият аланында булдым, һәм ләкин Азнакай аланында булганым юк иде әле. Шуңа күрә миңа үземгә дә бик кызык, нинди сон ул Азнакай аланы бу елны. Һәм белгәнемчә бар бик мөһим, бик зур бер хәбәр, ләкин бу хәбәрне Алина апалабан үзе әйтер. Һәм инде бик тиздән без көтеп калабыз Алина апаның безгә кушылуын. Әлегә комментарийларны карап алыйк. Азнакай, Гайрәт, БТТ күп кенә стикерлар. Беләсезме, мин менә стикерларда күп кенә җирдә күрәм бөркет бугай ул. Бөркет кышын. Бу кайсы алан микән, әле дә аңлап бетерә алмадым. Алина апа лучше. Алина апаны бик көтәләр. Сәләт онлайн җыенында мин инде искә төшерәм. Бүген безнең онлайн җыен бара һәм аның хэштегы онлайн Сәләт. Димәк, дуслар, мин белгәнемчә Алина апа әзер һәм инде берничә секундтан нәкъ шушы туры эфирда без Алина апа белән күрешәчәкбез. Сәлам, Алина апа, син мине ишетәсеңме? Ишетәм, сәлам, Тагир абый. Ничек хәлләр, Алина апа? Хәлләр шәп. Барысы яхшы. Аллаға шөкер. Димәк, Алина апа, шундый сорау бар. Сәләт Азнакай аланы быел кайда узачак, ничек узачак, нинди яңалыклар бар? Гомумән берничә сүз Сәләт Азнакай аланы турында әйтеп китәрсең микән? Әйтеп китәм. Сәләт Азнакай безнең интеллектуаль иҗади алан. Быел ул Азнакай районының Кояшкай базасында узачак. 27 июнь 14 июльгә кадәр. Һәм әлбәттә безнең уникаль тема быел. Ул әлбәттә алтын лачын серен ачырга. Һәм балалар русча әйткәндә алтын лачын сыйфатларын үз-үзендә прокачивать итәләр. Дөрес аңласам, Алина апа, сез монда бу елны без Сәләт Азнакай аланында лидерлык темасын алабыз һәм шәхес булып үсәчәк безнең сәркешләр. Дөрес аңладыммы? Әлбәттә. Рәхмәт, Алина апа. Шәп. Нинди яңалыклар бар бу елны? Мин беләм, мин точно беләм бер яңалык бар, ләкин мин аны үзем әйтмим. Алина апа, синең әйтүеңне телим. Бу елны Азнакайда иң төп яңалык ул нинди? Иң төп яңалык ул әлбәттә Азнакай Сәләт Биләр форумына кайтачак һәм biz кыздырачакбыз. Шәп, Алина апа, дөресен әйткәндә бу хәбәрне ишеткәч мин үзем дә бик сөендем, чөнки Азнакайны Биләр форумнарында хәтерлим, җыеннарда хәтерлим, үзем Бөгелмәдә булганда да, Раушанда булганда да шәп алан һәм һәрвакыт биюгез ошыйды миңа бик ошыйды Азнакай аланың биюе һәм презентация бик көтәбез сезнең Сәләт Биләргә гомумән кайтуыгызны. Яхшы, һәм инде соңгы булып берничә теләк безнең сәркешләргә, Алина апа. Сәркешләргә шундый теләк, Сәләт белән булыгыз һәм әлбәттә Сәләт Азнакай ВКонтакте челтәренә керегез. Безнең бүген зур бүләк бар. Онлайн форум өчендә, балалар өчендә һәм керегез безгә, шундый кичкенә генә бүләк сезнең өчен. Бик зур рәхмәт, Алина апа, хәтта бүләкләр дә әзерләгәнсез. Бик зур рәхмәт һәм бу эфир өчен дә шулай. Рәхмәт, Алина апа, без сезгә уңышлар телибез, шәхсән сиңа уңышлар телибез һәм бик әйткәнемчә көтеп калабыз Сәләт Азнакай аланын форумда. Бик зур рәхмәт, Алина апа, киләсе очрашуларга кадәр пока-пока. Пока-пока, рәхмәт зур. Күрешербез, Алина апа.
Димәк, дуслар, әгәр дә мин дөрес ишеткән булсам, Сәләт Азнакай аланының ниндидер бүләге бар, һәм бу бүләкне алу өчен сезгә керергә кирәк Сәләт Азнакай аланының Instagramдагы аккаунтына. Димәк, барыгызны да көтеп калабыз бүләк артыннан аккаунтларга, һәм монда әйдәгез комментарийларны карап алыйк. Самара. Бу кричалканы, бу сөрәнне мин беркайчан да онытмаячакмын кебек. Тулпар аланын көтеп калалар, шулай ук Самара, Тулпар, Каракартал diye yazmış biri. Türkçe'de yazılar bizim bugün komentarlarda. Bulgar Tuğan Tel alanı. Na. Biz Aznakaydan. Şep, sizin sürenlerini okuşundan da көңілле. Әйдәгез, достар, sürenlerini de yazabız komentarlarda. Һәм инде мин аларны дөрес итеп сүрәнне әйтергә тырышырмын. Әйе, Имәнкәй топ дип язалар, шулай ук. Без алга таба барабыз, дуслар. Безнең тагын көтә бүген очрашу Акбүре аланы белән, шулай ук Имәнкәй аланы белән һәм Рухият аланы белән. Һәм инде киләсе булып без очрашабыз Акбүре аланының директоры Айгөл апа Вәлиуллина белән. Һәм инде күргәнемчә Айгөл апа әзер. Сәлам, хәерле көн Айгөл апа. Сәлам, барыгызга да хәерле көннәр. Ничек хәлләр Айгөл апа? Шәп, рәхмәт, бик зур, үзендә ни хәл? Бездә шәп, чөнки безнең бүген Сәләт көне, чөнки безнең бүген Сәләт онлайн җыены. Димәк, Айгөл апа, без сине бик шат күрергә безнең җыенда. Һәм инде хәзерге вакытта безнең аланның баш җитәкләре белән туры эфир бара. Без төрле сораулар бирәбез алан турында. Шулай ук безнең комментарийларда эшли, бәлки сәркешләр арасында да ниндидер сораулар булыр. Без аларның барысында туры эфирда сораячакбыз. Димәк, Акбүре аланы, Айгөл апа Вәлиуллина һәм без башлыйбыз. Айгөл апа, башта үзең сөйләп китмәсен микән Акбүре аланы турында берничә сүз, нинди алан ул, кемне көтәбез, нәрсә булачак? Аланның төп үзенчәлеге без олы яшьтәге балаларны җыябыз һәм чакырабыз. Безнең ул киләчәк абитуриентлар, студентлар аланы, шуңа күрә монда төп юнәлеше дә лидерлык потенциалын үстерү, шуңа күрә программада зурлар өчен. Менә шундый кыскача мәгълүмат. Инде даталарга килгәндә 30 июльдән алып 12 августка кадәр Акбүре аланы узачак. Шәп, бик зур рәхмәт Айгөл апа. Менә югары сыйныфлар дип әйттек. Ничәнче сыйныфлар гариза бирә ала Акбүре аланы? 9 сыйныфтан алып 11 сыйныфка кадәр. Менә шулай. Мин дә 9 сыйныфтан алып 11 сыйныфка кадәр булсам. Рәхмәт Айгөл апа. Алайса тагын берничә сорау булачак. Шундый сорау Айгөл апа. Сәләт Акбүре аланында нинди фишкалар, внутричок дип әйтәләр бит, аланның эчендә ниндидер фишкалар, кайнашулар була, нинди кызыклы чара, яисә кызыклы очрашу, нинди шундай фишкагыз бар, чтобы менә нәкъ бүген бу эфирдан соң теләсә нинди сәлкеш Акбүре аланына тиз генә гариза тутырсын өчен. Әйе, юкка гына Акбүре аланы хыял аланы дип йөртмиләр, һәм программаны да хәзер инде бүгенге көннән үк инде әзерлибез, һәм bütün серләрне ачарга әлбәттә миңа әйдәманнар да рөхсәт итмиләр, чөнки бик күп төрле сюрпризлар булачак, һәм мин инде укул куты программасына тукталып калыйм, рөхсәт бирсәң. Безнең монда яңа блоклар булачак, яңа 2 блогыбыз, һәм аларга яңа исемне дә куштык. Ул Остаз гапләр һәм Остаз гапләр, димәк ул остазлар белән гапләшү, аралашу, менә шундый форматта. Анда проект менеджмент, SMM, инглиз теле керәчәк. Һәм инде икенче шундый зур блогыбыз, ул ачык гапләр. Димәк, ачык гапләшү, аралашу, ул инде танылган шәхесләр белән очрашулар. Менә шулай. Әлегә шулай. Бу программа Айгөл апа, шуна да бик тәмле итеп сөйләдең, шул программаны тиздән күрәсе, анда катнашасы килә. Бик зур рәхмәт Айгөл апа. Һәм инде дөресен әйткәндә, минем сораулар тамам, монда күрәм комментарийларда барысы да яза. Айгөл апа, супер, Айгөл апа, йөрәкләр җибәрәләр комментарийларда. Лучше. Топ, Акбүре аланы. Шәп, Айгөл апа, бик зур рәхмәт, һәм әлегә без синең белән сау булашабыз, күрешербез киләсе форумнарда. Пока-пока. Әйе, дуслар, әле генә безнең белән туры эфирда Айгөл апа Вәлиуллина иде, Акбүре аланының директоры, һәм инде без әкрен генә барабыз алга. Нәкъ менә хәзер без турыдан-туры эфирда очрашабыз Имәнкәй аланының баш җитәге Шәйхетдинова Ләйсән белән. Ләйсән апаны беләсезме? Ләйсән апаны яратасызмы? Көтәбез сезнең йөрәкләрне комментарийларда. Әлегә комментарийларны укыйбыз. Монда Гайрәт безнең белән Let's go to Сәләт тел дип язылган Имәнкәй. Димәк,
Ысталар бистәсе. Бик күп кенә комментарийлар бүген алар бер дә тынмый. Бик зур рәхмәт сезгә шундый актив булган өчен. Һәм инде безнең тагын калды 2 туры эфир төркем вакытына кадәр. Ул да булса Имәнкәй аланының баш җитәге Ләйсән апа белән һәм инде беренче блокны йомгаклый Сәләт Рухият аланының баш җитәге Айсылу апа Нуруддинова. Дуп дип язалар монда Имәнкәй һәм күп кенә стикерлар күрәм Имән формасында. Әйе, дуслар, шулай поддерживаем, әлбәттә, поддерживаем безнең баш җитәкләрне, аланнарны көн дәвамында. Һәм инде шуны әйтәсе килә, дуслар, сорауларны сорарга онытмагыз. Бәлки нәкъ сезнең ниндидер соравыгыз бардыр баш җитәкләргә. Һәм инде без ниһаять әзер дип уйлыйм. Ләйсән апа белән тоташырга берничә секунд бар тагын. Әлегә комментарийларны язабыз. Аларны укып алыйк. Тулпар һәм ат рәсеме күрәм. Имәнкәй, Раушан, Гайрәт. Хэштег ысталарга барам әле. Шәп дуслар, димәк Ләйсән апа безнең белән туры эфирда һәм без аңа җавап бирәбез. Ләйсән апа, сәлам. Сәлам, Тагир абый. Ничек хәлләр, Ләйсән апа? Шәп алдагыл. Ләйсән апа, матур шундый елмаюшан бүген һәрвакыт шундый булып кал. Һәм инде без монда хәзерге вакытта туры эфирда аралашабыз аланнарның баш җитәкләре белән. Һәм инде Сәләт Имәнкәй турында Ләйсән апа, менә нәрсәне бик каты сөйлисе килә үзенең, нәкъ шуны сөйли аласың хәзер. Туры эфирда син бар, теләгән кадәр вакыт. Әйе, тыңлыйбыз. Сәләт Имәнкәй. Сәләт Имәнкәй аланы ул август аенда уза. Фәнсәр базасында без анда иҗади, интеллектуаль һәм спорт ягын үстерәбез. Безнең эмблемабыз шундый агач. Ул безнең ныклыкны, бердәмлекне күрсәтә. Һәм менә безнең хэштегыбыз без үсәбез, шуннан да без үсәбез, без рухи яктан үсәбез беренче чиратта. Һәм инде һәр елны без шул аланга кайтабыз, шуннан да үсеп, бер елга зур булып. Бик зур рәхмәт Ләйсән апа, үзенең шундый Сәләт Имәнкәй аланына булган мәхәббәтен өчен. Бу мәхәббәт Сәләт Имәнкәй аланын яңа үрләргә алып барыр дип уйлыйм һәм моңа ышанам. Димәк, Ләйсән апа, тагын шундый сорау бар. Бу алан ничәнче, нинди көннәрдә узачак, кайда узачак? Бу мәгълүматны безгә бирә аларсың микән? Әлбәттә, безнең сменабыз Биләрдә уза, Фәнсәр базасында 15 августтан алып 26 августка кадәр. 26 августка кадәр, ягъни сәлкешләрнең җәйнең ахырын шулай ук Сәләттә Сәләт Имәнкәй аланында үткәрү мөмкинлеге бар. Ләйсән апа, топ дип язалар монда, хәтта капслок белән, беләсең, зур хәрефләр белән. Барысы да ярата, шулай ук Сәләт Имәнкәй аланын күрәп күпкенә имән стикерлары. Бик зур рәхмәт Ләйсән апа, бүген безнең белән булуын өчен сезнең аланга уңышлар телибез. Күрешербез Сәләттә Ләйсән апа. Рәхмәт, сау булыгыз. Пока-пока. Эпнер, пока-пока. Димәк, дуслар, ничек соң сезгә безнең туры эфирлар? Ничек сезгә туры эфирлар? Ничек баш җитәкләр? Бераз язык комментарийларда. Ничек сезгә гомумән бүгенге онлайн форум? Һәм инде безнең калды тагын бер очрашу, төркем вакытына кадәр. Ул да булса Сәләт Рухият аланының директоры Айсылу апа белән очрашу. Нәрсә белән мин Сәләт Рухият турында? Рухият аланы ул Сәләтнең Белмим, мәсәлән, мин 2005 елда килдем Сәләткә, 15-16 ел элек, ул вакытта инде Сәләт Рухият бар иде. Без барыбыз да беләбез, Рухият ул иҗади алан, иҗади алан, һәм шулай ук иң яраткан кричалкам, ул да булса лиловая, понтовая Рухият, мин аны гомер буе онытмам дип уйлыйм. Димәк, дуслар, хәзер без Рухият аланы белән очрашабыз. Күрәм монда инде комментарийлар язалар. Айсылу апа пушка, кемдер шейн дип язган нәрсәне аңлата микән? Бу бәлки кемдер инде үзенең эмоцияларын сүзләр белән җиткерә алмыйдыр. Әйе, бәхетле булыгыз. Күп кенә шәмәхәт истә йолдыз йөрәкләр күрә башладым мин безнең чатта. Әйе, бәхетле булыгыз дигән фразамда шулай ук хәтерлим. Сәлам Рухият аланы. Димәк, берничә секундтан безгә тоташа Айсылу апа һәм без аңа сорауларыбызны бирербез. Һәм инде дуслар, әгәр дә сезнең дә сораулар бар икән, әлбәттә языгыз YouTube'та, комментарийларда, без аларны бирербез баш җитәкләргә. Һәм инде күрәм Айсылу апа безнең белән бик каты очрашырга тели. Сәлам Айсылу апа.
Nişek senin hallerin? Минем хәлләрем әйбәт. Синеке ничек, Тагир абый? Şep, minde de barısı da şep. Aysulu apa, ayda biz senin bilen başlayız. Birer nindi siren bilen, ruhiyat alanının sireni bilen. Әйдә, Тагир абый, син дә беләсеңдер әле безнең берәр сирәнне. Bilem, elbette bilem. Lilova, pantova, ruhiyat. Әйе, шул сирән һәм минем тагын бер яраткан сирән, ул Рухият трейлер дип атала, ул башлана. Ул иҗат сәләтне эзләп табучы алан. Ул сиңа кирәк, син бездән калышма балам. Тик берничә адым безгә таба ясайык. Син Рухиятта, бейба. Менә шундый суперский сирәннәр. Шәп, Айсылу апа. Матур хәрәкәтләр, матур йөрәкләр димәк, матур Айсылу апа һәм башлыйбыз. Айсылу апа, әйдә без минем менә монда бик мөһим бер эш килеп чыкты. Шуңа күрә 1 секундтан мин сиңа шалтыратам. Ярыймы? 1 секундтан. Яхшы, күрешербез. Димәк, дуслар, Айсылу апаның тавышы, конечно, нереально мотор, ләкин безгә тавышны кирәкми, без аны күрергә телибез. Шуңа күрә хәзер без яңадан шалтыратып, яңадан башлыйбыз. Айсылу апа белән. Дөресен әйткәндә, мин Айсылу ападан көне буе сирәннәр ишетергә әзер. Һәм инде безнең монда комментарийларга йөрәкләр тынмый, бәхетле булыгыз, йөрәкләр күрәм, шулай гайрәт аланы безнең белән. Let's go to Сәләт тел. Син Рухиятта, бейба, гайрәт. Күп кенә комментарийлар. Димәк, дуслар, тагын бер тапкыр шалтыратышабыз Айсылу апа белән. Сәлам, Айсылу апа. Тагын бер тапкыр. Ничек синең хәлләрең? Тагын бер тапкыр. Хәлләрем гел яхшы минем. Ниһаять, безнең барлык 500-гә якын тамашачылар да сине күрә. Һәм инде Сәләт Рухият аланы турында бераз сөйләшеп китик. Димәк, Айсылу апа, шундый сорау бар. Иҗади яктан уку-укыту программасында нинди планнарыгыз бар? Гомумән Рухият аланының бу елга, бу җәйгә нинди планнары бар? Бераз безгә дә сөйләп китәрсең икән. Сәләт Рухият үзенең юнәлеше белән дан казанган сәләт дөньясында. Ул безнең 5 телле юнәлешебез: театр, бию, җыр, ЧГК һәм тагын бер юнәлешебез безнең рәсем. Рәсем, әйе. Безнең Рухият 2000 елдан бирле шул юнәлешләрне бик актив рәвештә алып бара. Нинди яңалыклар була дигәндә, без аны сердә тотабыз. Шуңа күрә Сәләт Рухияткә баручы сәркешләрне быел бик зур сюрприз көтә. Һәм аларга бик тә ошаячак яңа форматта була торган яңалыклар. Бик зур рәхмәт, Айсылу апа, бик зур рәхмәт. Шундый сорау бар да. Бик мөһим сорау. Быелны Алмаз абый буламы Рухият аланында бию? Әлбәттә була, әлбәттә. Алмаз абый инде биюне куя башлады. Аңлашылды. Айсылу апа, тагын бер генә сорау. Әйдә, Сәләт Рухият аланын 6 сүз белән тасвирлыйбыз. Иҗат, дәрт, көч, рух, атмосфера. Һәм Айсылу апа. Һәм Айсылу апа ярар. Рәхмәт, Айсылу апа, бу туры эфир өчен. Һәм инде комментарийларда күрәбез, барысы да бик ярата Рухият аланын, Айсылу апаны. Шәмәхә, йөрәкләр арта. Хәерле көннәр телибез, күрешербез тиздән, Айсылу апа. Сау булыгыз. Пока-пока. Вау, димәк, дуслар, шәхсән миңа бу очрашулар бик ошады, чөнки мин барысын да бик сагындым. Көтәм безнең сәләтле җәйне. Һәм инде безнең сәгать 10:30. Димәк, без хәзер таралышабыз төркем вакытларына. Нәрсә көтәсен безне төркем вакытында? Сезнең әйдаманнар сезнең өчен уйлап чыгарды төрле кызыклы чаралар. Мәсәлән, ул әйдаманнар арасында батл, онлайн квест, Zoom түбәтәй уены һәм инде төрле уеннарны онлайн форматта сезнең өчен үткәрәчәкләр. Шуңа күрә, дуслар, мин барыгызны да хәзер затам төркем вакытларына танышыгыз, уйнашыгыз, кайнашыгыз һәм инде очрашачакбыз сезнең белән кире туры эфирда сәгать 11:30. Сыңа калмагыз, хәерле көннәр һәм без дәвам итәбез. Төркем вакыты. Whoa.
One moment long into the depth, your eyes reflect chaotic dance. The state of change, destructive force, the quake within expanding forms. When the world is about to wait, take my hand. When the world is about to end, take my hand. When the world is about to end, take my hand. When the world is about to end, take my hand. Take my hand, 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 take my hand. All the pieces will come apart. This is universal art, moving faster than the light. I could vanish from your side. Such a distance between us, we won't reach the walls. We're about to expand, so don't let go. When the world is about to wait, take my hand. When the world is about to wait, take my hand. When the world is about to wait, take my hand. When the world is about to wait, take my hand. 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 One moment long into the depth, your eyes reflect chaotic dance. The state of change, destructive force, the quake within expanding forms. Don't look away, our time is now. Soon everything will spin around. Your eyes in mine, observe and feel you all on. My heart is clean. My heart is clean. Oh, take my hand. When the world is about to end, take my hand. When the world is about to end, take my hand. When the world is about to end, take my hand. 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 Сәлем! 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 Болгар туган тел форумын без күптәннән көттек. Һәм ниһаять бүген без башлыйбыз. Бу елны сезне көтә яңа остаханәләр, бик күп татар теле дәресе, кызыклы спикерлар һәм онытылмаслык мизгелләр.
Biz bir küp iş işledik. Menimçe sizge uşaşak bu izlediler bütün kabatlanmaz. Dünyada tılsım hem efsin yok deb uylасагыз, siz bik yalgışasız. Jır ol efsin. Şul efsinni etkende kişini kuandırıp, yılatıp, biyitip, uylandırıp, tilese нәрсә эшләтеп була. Музыкантлар, тылсымчылар. Шундый сәер. Мин сөйлим һәм hava вибрацияләре булдырам. Минем тавышым кечкенә электроннар булып проводлардан күчә һәм тагын да көчлерәк яңгырый ала. Мине барысы да ишетсен өчен. Шундый сәер. Ни өчен кайбер тавышлар безгә ошый, ә кайберләре юк? Күңелгә ятышлы булсын һәм матур яңгырасын өчен тавышларның бер-берсе артыннан килү тәртибен ничек билгеләргә? Бу чын тылсым. Мен яңгыравык була алам. Мен шыпырт була алам. Мен таң калдырам. Мен жыр. Мен тавыш. Урын нинди хәтер саклый, архитектура үзгәрә, киемнәр дә алышына, ә җир ничек үзгәрә? Гасыр тузаннары каплаган ташлар нинди серләр саклый? Музыка үзгәрә, образлар, сүзләр, хәрәкәтләр үзгәрә. Мәдәният үзгәрә. Җир үзгәрми. Җир нинди энергия саклый? Шундый урыннар бар, энергияләре гасырлар буена саклана. Биләр энергиясе.
увидели этот огромный палаточный лагерь. Здесь очень хорошо, здесь свободой пахнет, хочется творить. Это удивительное место, я никогда не видела что-то подобное. Сәләт ул һәрвакыт белән бер адымда барды. Кешеләр акча түләп белем алалар. Сәер белем бирүчеләрдән. Монда инде вакыт белән сыналган кешеләр килә. Хочется пожелать преподавателям, хореографам, педагогам, чтобы они интересовались тем, что происходит сейчас в хореографической сфере. Любить детей, с добра им желать хорошего. А детям вот хороших педагогов желаю. Ял иткән балалар өчен, монда бер-ике көнгә генә булса да килеп, мондагы рәхәтлекне күреп киткән балалар өчен дә мин бик шатмын. Яңа хисләр, яңа тойгылар, яңа кичерешләр күрәбез. Үсеш күренә, мәгънә белән тула. Балалар килә, сыйфатлары арта. Мин бу форумга бикләгәсем килә, бәләкәй чактан мастер-класслар бик кызык. Для меня главное, чтобы им самим было не скучно заниматься тем, чем они занимаются, не из-под палки. Жюри белән сөйләшәсең, аналар белән диалог корасың. Мондый мөмкинлекләр булганда бүгенге көндә сәләт тудырган мөмкинлекләр, әлбәттә, моның белән кулланырга кирәк. Балаларга биргән кертем, ул киләчәккә кертем. Если вы будете усердны, то вы свернете любые горы. Кулда каләм, ат бит кәгазь, язасы да язасы. Күңелгә җим, аңга ризык, тәнгә дәрман саласы, кыл тибрәтеп аласы. Кулда каләм, ат бит кәгазь, чакма белән чакма таш. Каләм кәгазьгә тигәндә, мин үзем утка охшаш, мин үзем оттан тоташ. Каләм сыза кәгазьгә, ташып чыккан хисләрне. Кояш нурлары жылыта, каләм сызган битләрне, шигырь яткан битләрне. Бу җайны төрлечә уздыра ала иде. Сайлау мөмкинлегең дә зур булгандыр. Ләкин ниндидер көч сине монда алып килгән. Ул көч иҗат. Ул көч интеллект. Ул көч камиллеккә омтылу. Ул көч сәләт. Һәм син шул көчнең үзәгендә. Бүген, менә хәзер, шушы мизгелдә һәм гомерлеккә. Синең тормышыңда яңа этап, сәләт этабы башлана. Язмышыңда яңа күпер, сәләт күпере салына. Ул күпер сине дәүләтләр, континентлар, материклар,
butun җир шары белән тоташтырачак. Ул күпер галәмгә юл табарга булышачак. Ә галәм ул син. Монда зур гына үзгәрешләр, шартлар яхшыра, сменалар күбәя, төрле һөнәрләрне өйрәнергә мөмкинлекләр арта. Biz үзебезнең телебезне, гадәтләребезне сакларга тиеш. Безнең милләт көчле булырга тиеш. Сезгә барыгызга да уңышлар, исәнлек, саулык. Бик шат сезне күрергә, рәхмәт сезгә. Сәлам сиңле, шикәрләре. Сәләт хәрәкәте. Татарстан Республикасы балалары һәм яшьләрнең сәләт Һәркемнең йөрәгендә зур галәм яши. Һәркем аерым бер дөнья. Кем син? Син лидер. Димәк, син башкаларга да үзләрен табарга, галәм кимлекләрен ачарга ярдәм итә аласың. Нишләргә соң? Камиллеккә омтыл. Һәм нәкъ менә шул чакта уңыш сиңа яңа канатлар куя. Уңыш сине очарга өйрәтер. Уңышсызлык исә көчле итәр. Димәк, мин Син лидер. Син үрнәк. Илһамлан һәм башкаларны илһамландыр. Хыяллан һәм бар дөньяны хыялланырга өйрәт. Чөнки син лидер. Син чиксез галәмнең нигезе.
юлга тарта, сәяхәт итү суларын тапты. Якты хыял һәр мизгелдә йөрәк тибешенне тоеп яшәдик. Һаман өнди, ул сине һаман өнди, алга өнди. Һаман өнди, ул сине һаман өнди, алга өнди. Яшә җирдә йөрәк тибешенне тоеп. Яшә җирдә йөрәк тибешенне тоеп. Оңга, солга, тибрәләләр коллар. Оңга, солга. Оңга, солга, тибрәләләр коллар. Оңга, солга. Оңга, тоңга, барда синеке, дөнья синеке, монда барда синеке. Оңла, тоңла, барда синеке, дөнья синеке, монда барда синеке. Яшә җирдә йөрәк тибешенне тоеп. Яшә җирдә йөрәк тибешенне тоеп. Сәләт аләмен күтәрергә. Сәләт кәйфләр ничек? Көчле иттереп сәлам бирик Биләр җиренә. Без җыелдык. Менә шулай җиребезне, хуҗаларны сәламлап, үзебезнең форумнарыбызны дәвам итеп, төп форумыбызны инде 21-нче мәртәбә бу җирдә башларга. Сәлам, мин Сәлкәш. Сәлам, мин бу форумга әйдәман булып килдем. Сәлам, мин бу форумга кунак булып килдем. Сәлам, мин форумда сервис деск хезмәтен күрсәтәм. Мин волонтер. Сәлам, мин бу форумда транспорт юнәлеше җитәкчесе урынбасары. Сәлам, мин форумда техник тәэмин ителеш өчен җавап бирәм. Мин балалар табибы. Сәлам, мин бу форумга пешерүче булып килдем. Сәлам, мин фотограф. Бу форумда минем кебек 6000-гә якын Сәлкәш катнаша. Минем төркемдә чит илдән дә сәлкешләр бар. Алар белән бер дулкында булыр өчен мин немец һәм испан телен алар белән бергә өйрәнә башладым. Бу форумга катнашыр өчен мин 2969 километр 600 метр араны узып килеп җиттем. Көненә без 100-дән артык мөрәҗәгать кабул итәбез. Форумда 400-гә якын волонтер катнаша. Бүгенге көнгә без форумга 4000 кешене алып килдек. 1000-нән күбрәк рейс ясадык. Барлыгы 300-дән артык техника җәлеп ителде.
Биләр шәһәрчеген булдыру өчен без 200 тоннадан артык материал алып килдек. Без тәүлегенә 24 сәгать сәламәтлек сагында торабыз. Без көн сайын 2 тонна ризык әзерлибез. Бүгенге көнгә форумда барлыгы 60 мең кадр ясалды. Форум зур, сораулар күп. Шуңа күрә безнең эшебез бик мөһим. Мин форумга селкешләргә сәләтнең фәлсәфәсен ачып бирү өчен килдем. Ә мин бу форумга көч тупларга килдем. Мин монда, чөнки мин киләчәк. Күңелдә яшәгән төрле халәтләр, төрле миннәр арасыннан үзенне ничек табырга? Үзенне бу дөньядагы урынны табу өчен нишләргә? Еш кына син укучы, син бала, сәлкеш, син укытучы, тәрбияче, әйдаман дигән статуслар билгеләнә. Тик күңелебездә яшәгән миннәр бер кысага сыймый. Сәлкеш. Син сәлкеш кенә түгел. Син җырчы, биюче, спортчы, син йолдыз. Син дус, ярдәмче, киңәшче, син кечкенә йөрәктә яши торган олы дөнья. Әйдаман. Син әйдаман гына түгел. Син апа, абый, син иҗатчы. Син остаз. Син бала. Чөнки иң җаваплы өлкән кешенең күңелендә дә ихлас сабый яши. Шулай да кемсең син? Эзләнү, камилләшү процессының азагы бармы? Көннәрдән бер көнне күңел дөньяда төн җитәр. Кызганыч, әмма ансыз да булмый. Тик һәр караңгы төнне якты тан алыштыра. Онытма, син һәр караңгылыкны балкышың белән җиңгә торган иртәнге нур. Син һәр авырлыкны елмаеп җиңгә торган көч. Син таң. Син киң кырлылык. Кысалардан арын. Камиллекнең, үсешнең һәм синең чикләрен юк. Без барып бер сорауга гына җавапны төгәл беләбез. Асылынны эзләргә сәләт ярдәм итә. Йолдызларның юлы сәләт күгенә сибелә.
Xeyirli irte dostlar, Soft Skills Biler Forum özünün işini devam edem. Günleriniz motor, keyifleriniz şep olsun. Biz ayttık sana birer. Keyifler nişik? Harekette bereket. Bu forumda sen күп нәрсәгә өйрәндең. Белем алдың, тәҗрибә тупладың, яңа дуслар таптың. Хәзер шул алган белемнәрне дөрес итеп кулланырга, монда булдырган элемтәләрне югалтмаска кирәк. Форумның беренче сменасы тәмам. Бу 5 көн тормышыңда яңа этапның башы. Әлегә син аны сизеп тә бетермисеңдер, ләкин бу форум сине үзгәртте, безне үзгәртте. Без барыбыз да үзгәрдек. Мы организовываем для детей вики-лагеря. Тут дети школьного возраста, глаза горят. Дәресләрдә алар айрым элементлары белән таныша. Википедия дает возможность более глубоко изучить предмет. Очень быстро они освоили, разобрались. Они начинают пользоваться интернетом, они понимают, что они не пассивный пользователь, а на самом деле они могут и влиять на этот интернет. В конце лекции подходили ко мне люди и просили, как делать это, как делать то есть интерес какой-то был. Нужно в регионах создавать клубы, и еще нужны тренинги для учителей. Удивительное впечатление от детей, очень талантливые дети. Чем больше таких лагерей будет, тем больше люди будут знать о многом в мире. Сыйныфташлары алдында
нуттык тотканда яки сәхнәгә чыкканда борчылмый калган кеше юктыр. Чыгышларның никадәр күп булуы мөһим түгел. Бу хис һәр чак синең белән булачак. Һәр кемнең сәхнәгә чыкканчы башкара торган махсус йоласы бар. Берәүләр ныклап әзерләнә, икенчеләр сүзләрне кабатлый, өченчеләр бер-берсенә биш бирә, ә кемдер дәшми тынмый гына сәхнә артында йөренә. Чыгышка әзерлек һәр чак чыгыш ясауга караганда авыррак. Һәм менә ул сәхнәгә чыгу мизгеле. Сиңа кадәр булган чыгыш тамамлана, алкышлар яңгырый. Һәм син айлар буе әзерләнгән чыгышыңны кабатлаган минут килеп җитә. Юк, алай гына түгел. Еллар буе әзерләнүеңне күрсәтү вакыты җитә. Бар дөньяга бу минем сәләтем дип әйтү мизгеле. Шушында, шушы минутта вакыт җитте. Antalya şeker birimler buz köpük gözler tartı akıllar su
batalla. Fikirli seher, irde turdi, irde turdi, irde turdi. Fikirli seher, irde turdi, irde turdi, irde turdi. Böz idi. Unik minnet diken o göz idi. Kuvvetli zirek kamçı düz idi. Hazır kuru göz indi. Nişi kungulyaşa bile böz indi. Breakdance. Bizge urun az. DJ kalana hile bere bas. Mene singa me eydaşıma rap bas. Bustanga şakır oldu artık bu ma. Cuma şiber kızlarına men yaratam. Halar barsı da benim dostlar için dostlarıma bölüp daratam. Yuma şiber kızlar dikkalar benim işim boştek. Seni kurganan birliğim men suyu almayım birgüler. Yuma şiber kızlarına men yaratam. Halar barsı da benim dostlar için dostlarıma bölüp daratam. Yuma şiber kızlar dikkalar benim işim boştek. Seni kurganan birliğim men suyu almayım birgüler. Yıldızlar gökte yuvaldı. Seni kütem etraf. Güreşiriz miken biz tağın min bilmi. Şuna delemi jiber ülgen.
Карантиннан мен тойдым, тігінде мұнда отырдым, епей бәліш ашадым, қатын бетін қошадым, YouTube, TikTok қарадым, киносериал қарадым, біраз шаша башладым, мойында ойнай башладым.
Üşüdüm de yıkladım, koşadım da aşadım. Biraz şaşa başladım. Aş, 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 baş, aş, iş, diş, diş, dis, bis, bis, kis, bin, on, ha, şey, böyle, şile. Жырла deyip eytesi sizge nene deyişer kirek. Jırla deyip eytesi sizge nene deyişer kirek. Hey sizge nene deyişer kirek. Sizin golada jırlar hasandı açtılı kirek. Oy canı vay canı sizge nene deyişer kirek. Ufak kazanı yuvarının bağanaları şarşı. Ufak kazanı yuvarının bağanaları şarşı. Ey bağanaları şarşı. Başınız gamın artırsa siz de bulursunuz jırşı. Oy canı vay canı siz de bulursunuz jırşı. Your eyes reflect chaotic dance. The state of change, destructive force, the quake within expanding forms. When the world is about to wait, take my hand. When the world is about to end, take my hand. Demek dostlar, barıгызга да сәлам. Сезнең белән янәдән мин Тахир Насибуллин һәм без онлайн сәләт җыенын дәвам итәбез. Достлар, демәк, әле генә безнең узды төркем вакытлары. Һәм инде әйдәгез комментарийларда языйк, ничек узды төркем вакыты. Мин күрәм Акбүре 2нче төркем ут дигән смайликлар монда. Шулай ук Иске Казан 4нче төркем безнең белән. Инде мин искә төшереп китәм. Бүген безнең аланнар төркемләргә бүленде һәм әле генә төркем вакыты узды. Кызлар, егетләр, ничек узды сезнең төркем вакыты? Нәрсә эшләдегез? Нинди уеннар ошадымы сезгә? Әйдаманнар ничек? Буларны бу сорауларга җавапларны
комментарийларда көтіп қалабыз. Демәк, достар, безнең бит форум, шулай бит, сәләт форумы. Нәрсә соң ул сәләт форумы? Хәтта биләрдә алганда да ул зарядка, һәм зарядка, кичке чаралар, һәм аннан тыш безнең әлбәттә уку-укыту программасы бар. Һәм инде безнең бүген шулай ук уку-укыту программасы каралган. Һәм безнең бүгенге тема ул да булса онлайн. Шуңа күрә безнең белән тиздән булачак махсус кунагыбыз, ул да булса безгә кушылачак Алина Сакаева, беренче каналдагы Доброе утро тапшыруының махсус корреспонденты һәм шулай World Skills Казан чарасының блогеры. Һәм инде шуны әйтәсе килә, Алина апа безнең якын дустыбыз, ул узган елны да безнең форумнарда уку-укыту программасында катнашты. Һәм инде менә күрәм сездән комментарийлар, сәләт телдә шәп, Саками, бик ошады, Самара монда, БТТ аланын яратам. Кемдер хәтта балдеж дип язган. Бик ошады, Самара, яратам, шәп. Сезгә ошагач бу иң мөһиме, дуслар. Димәк инде әйткәнемчә, безнең төркем вакыты тәмам. Һәм без әкрен генә күчәбез киләсе чарага, ләкин аның алдыннан берничә сорауга җавап бирәсе килә. Безнең шушындый сораулар бар иде. Комментарийларда кайчан башлана җәйге аланнар дигән. Бу сорауга җавапларның барысын да сез Сәләт.biz сайтында таба аласыз. Шулай ук әгәр дә сез берәр нинди аланга барырга телисез икән, форумнарда катнашырга телисез икән, көтеп калабыз сезне portfolio-salat.ru сайтында. Димәк, дуслар, тиздән безнең белән туры эфирга чыгачак Алина апа һәм безнең башланачак туры эфир турында туры эфир. Дуслар, карагыз, без барыбыз да хәзер иләрдә, ләкин без барысы белән дә элемтәдә булырга телибез. Шуңа күрә күбебез хәтта Инстаграмда да үткәрәбез төрле туры эфирлар. Һәм инде бу туры эфир Алина апа безгә нәкъ шушы туры эфирларны ничек үткәрергә дигән сорауга җавап бирәчәк. Димәк, без әзер һәм көтәбез безнең студияда кунакта элемтәдә Алина апаны. Салям, здравствуйте. Тахир, Хайрлирта, привет. Я сейчас смотрела на тебя, как ты... Можно сразу на «ты», да? Мы первый раз видимся, обожаю сразу с человеком на «ты» разговаривать. Я сейчас смотрела на тебя, как ты жестикулировал, это прекрасно. Привет, здравствуй. Комментарии для меня бесценны. Большое спасибо, Алина. И, как я уже говорил, Алина была с нами на предыдущих форумах, мы уже виделись на образовательной программе. И я просто хочу передать вам слово и оставить эфир полностью вам. Большое вам спасибо. Я вас пока покидаю. Увидимся после эфира, после мастер-класса. Не похож на татарского мужчину, чтобы он бросал женщину вот так вот в эфире. Нормально, спасибо. Спасибо тебе большое. Классного эфира. Да. Всем доброе утро. Это невероятное, конечно, ощущение сидеть в квартире одной, но при этом разговаривать, я думаю, что с огромным количеством людей. Хочется начать с того, что здравствуйте, меня зовут Алина, и это мой 30-й день на самоизоляции. Я думаю, что сейчас каждый может сказать такую свою цифру. Дело в том, что, несмотря на то, что я работаю сейчас корреспондентом Первого канала, я все сюжеты снимаю из дома. То есть вот у меня огромное количество гаджетов, мы все репортажи снимаем из дома с помощью телефонов, с помощью различных лампочек. И, ну да, приходится привыкать к новым обстоятельствам. И тем не менее, сегодня меня попросили рассказать, поговорить на тему прямого эфира, естественно, на федеральном канале, как к нему готовиться, как выглядеть, как справиться с волнением. Но у меня есть небольшой сюрприз, прежде чем мы начнем говорить на эту тему. Мне хотелось бы просто рассказать вам, дать такой небольшой подарочек, шорт-лист книг и того, что нужно посмотреть. Сейчас я думаю, что это всем будет полезно. Это именно книги и видео в сфере журналистики. Так что поехали, прям быстренько. Топчик специально для вас. Можете делать скриншоты или фоткать. Первая книга «История русских медиа». Афиша сделала такую книгу. Здесь будет все для тех, кто интересуется телевидением, все про то, как это все зарождалось, про Влада Листьева, про Эрнста, про Доренко, про Лужкова. Огромное количество здесь интересной информации и просто историческая книга. Одна из моих любимых, Ларри Кинг «Путь журналиста».
Здесь это, конечно, самый известный, пожалуй, интервьюер на данный момент в мире, и Ларри просто очень круто рассказывает, как он пришел в профессию, и делится огромным количеством историй его интервью, и тем, как он научился так четко и коротко задавать вопросы, прямо в стиле Дудя. Одна из моих любимейших книг, мне кажется, это будет полезно не только журналистам, а всем, потому что мы сегодня пишем часто в социальных сетях, в Инстаграме. «Пиши и сокращай», авторы Максим Ильяхов, Людмила Сарычева, но я, к сожалению, этих людей не знаю, но благодарю за эту книгу, потому что здесь очень хорошо описано, как делать четкие заголовки, как избежать сложно сочиненных, сложно подчиненных предложений, как сделать вообще вашу письменную речь, да, такой яркой. Ну, мой любимый in the whole world, как говорится, журналист Владимир Познер и его книга «Прощание с иллюзиями». Вообще все, что пишет Владимир Владимирович, красиво, несмотря на то, что он является, да, гражданином 3 стран, с русским у него все в порядке, красивый слог, и это его история жизни, опять же, тоже про журналистику там есть. И вот еще неожиданная подборка, последняя книга «Школа тележурналиста» Нина Зверева. Вот не поверите, эта книга написана региональным журналистом Ниной Зверевой, вот она здесь на обложечке. Я с ней познакомилась, когда мы несколько лет подряд ездили с коллегами на ТЭФ-регион, в Нижний Новгород и в другие города. Потрясающая женщина, которая как-то вот весь свой опыт в эту книгу засунула, и мне кажется, это будет полезно на самом деле прочитать не только региональным журналистам, но и даже федеральным, потому что не все по этим канонам живут. Ну что, поехали! Я еще в конце дам вам подборочку просто легкого карантинного чтива, и главное, что посмотреть. Ну мы же все любим что-то посмотреть. Значит так, подготовка к прямому эфиру на федеральном канале. Что хочется сказать? Конечно же, я это делаю уже достаточно много лет и на, так скажем, важных для нашей страны мероприятиях, например, на таком, как 9 мая. Кстати, вы все слышали о том, что парад отменили, точнее, перенесли на 2020 год на неопределенный срок. И вот, собственно, в ближайшее 9 мая я должна была стоять на Тверской улице среди механизированной колонны, среди техники, все танки, арматы и так далее, тигры там обычно стоят, и вот с 5 до 10 утра я, татарский женщин, стою там обычно и разговариваю со всеми, предвещая парад на Красной площади. Чем вот этот прямой эфир, так скажем, отличается от любого другого прямого эфира даже в Инстаграме или где-то в социальной сети? Да ничем. Знаете почему? Потому что к нему тоже надо готовиться, как и к любому эфиру в Инстаграме. Я вот недавно думала о том, что сейчас все, кому не лень, их ведут, и как же сильно отличаются люди, которые действительно дают полезную информацию, и как сильно можно отличить тех, кто не готовился, просто сел и вот так вот начал болтать на тему «моя роль в искусстве» и так далее. Вот. Ну, сами знаете, сейчас прекрасный конфликт Ксении Собчак с Тиной Канделаки на эту тему, о том, кто что делает на самоизоляции. Отвлеклись. Так вот, поехали. Подготовка. Подготовка. Парад 9 мая. Что это такое? Это значит, парад начинается в 10:00. Что мне нужно сделать? Моя какая задача? Самое главное — узнать задачу вашего прямого эфира, вашего выступления, вашего, не знаю, выхода куда-то на сцену. Да? Какая главная задача? Моя главная задача — предвосхитить этот парад. Сделать так, чтобы вся аудитория, которая сидит перед экранами и смотрит Первый канал, начала смотреть его, например, в 5 утра, и такие люди бывают, осталась на этом канале к 10 утра, к тому моменту, как пойдут военные и начнется парад. За счет чего я это должна сделать? Естественно, за счет того, что я буду постоянно вбрасывать какую-то интересную информацию. Поэтому, что мне нужно сделать первое? Первое, мне нужно понять, какая моя задача. Моя задача, значит, да, удержать зрителя
к параду до 10 утра. Второе, мне нужно понять, какая вообще моя аудитория. Ну, в данном случае аудитория Первого канала, конечно, огромная, и несмотря на то, что у нас есть какое-то внутреннее ядро, да, теперь там, и оно, причем даже от 18 до там, 35, если я не ошибаюсь, но в принципе это все возраста, что с одной стороны усложняет мою задачу, потому что угодить и подросткам, и очень взрослым людям, даже ветеранам, которые смотрят, очень сложно. С другой стороны, ты держишь себя в определенных просто рамках. Ты сразу понимаешь, что тебя смотрят абсолютно все, поэтому разговаривать ты должен с определенной интонацией, с определенным посылом, да, не слишком по-молодежному, не слишком заумно. То есть это какое-то, тем более это утренний эфир, это какое-то бодрое, очень легкое повествование, но с приведением оригинальных фактов, да. Поэтому что мы делаем после того, как мы определили задачу и аудиторию, да, мы обязательно готовим себе факты. Для чего они на самом деле нужны? Для того, чтобы просто успокоить себя. Потому что, если честно, я сколько раз не готовилась ко всяким важным событиям, выписывала количество участников, да, там, парада, техники, откуда они выходят, во сколько, куда они приходят, какие в этом году особенности, какие новинки в технике, как ленточки в этом году повязаны, какие новые участники. Несмотря на это, все это просто для моего успокоения, потому что, по сути, в итоге прямой эфир — это про сегодня, про этот момент, даже не про сегодня, а про сейчас. И я должна просто людям показать, что происходит там за моей спиной, рядом со мной, кто рядом со мной стоит, как сейчас устроен парад, например, да. И поэтому важно просто следить за всем, быть наблюдательным очень и давать вот эту всю информацию. Ну, а если вдруг ты чуть-чуть что-нибудь забудешь, или ты растеряешься, или пойдут какие-то неполадки вокруг, ты всегда можешь дать вот эту информацию, которую ты, в принципе, подготовил. Именно поэтому готовимся мы обязательно. Больше того, мы ее не просто выписываем, мы ее не просто находим, мы еще и проговариваем это как в школе, как в институте, да, немножечко проговариваем на ночь глядя, чтобы утром вспомнить хотя бы пару предложений. Всем привет, всем учителям называю это. Так, ну что, поехали дальше. Меня очень сильно попросили поговорить про внешний вид. Ну, это на самом деле касается абсолютно всех, и я думаю, что даже если вы не работаете на телевидении, вам это тоже будет полезно, что любит камера, а что нет. У камеры скорее больше, чего она не любит. То есть что мы не носим ни в коем случае и не надеваем в кадр. Мы не надеваем белое, черное, нет, чисто белое я имею в виду. Вот уже цвета там айвери или еще какие-то более, да, беж, то уже норм. То есть белое нельзя, черное нельзя, полосатое нежелательно, в клетку не нужно. Полосы и клетка будут рябить. Знаете, такое будет ощущение, что это какое-то одно просто пятно какое-то, и оно будет еще вот так переливаться. Потом что? Для женщины еще очень коварен горох, то есть вот, вот тут я могу свою кружку показать. Горох вот тоже в зависимости от того, крупный он или мелкий, каким-то женщинам он идет, каким-то нет. Ну, по цветам это в принципе все, то есть черная, белая, клетка, полоска. И еще важно, никаких логотипов, то есть вот не из-за того, что это придется мазать, или вы зайдете, да, там с крупной надписью Adidas, это как-то сразу о вас очень конкретно говорит, да, вот вы пришли в Adidas, если это, конечно, блог в интернете, и вы там хотите показать то, что у вас там спонсор Adidas, или вы просто такой крутой спортивный чувак, то это норм. А вот если вы идете на телек, или просто куда-то на интервью, или где-то появляетесь, даже, мне кажется, на сцене, ну, все мы понимаем, что логотипы, они как-то очень сильно отвлекают вообще от вас, и все смотрят сразу, и сразу такие, Армани, понятно, ну, какие-то определяющие, да, факторы дают о человеке. Значит, что тогда можно, да, спросите вы? Яркое обязательно. Вот сегодня я, конечно, не очень удачно одета, можно меня
обсудить. Давайте меня обсудим, что тут, раз я одна на экране. Ну, на самом деле, просто большевато, да, какая-то как будто громоздкая рубашка, хотя зато цвет достаточно яркий, хороший, фон у меня, видите, бледно-розовый, я тут в Нью-Йорке немножечко, и, в принципе, эта рубашка так как-то ярко меня подчеркивает, ну, мне кажется, цвет подобран хорошо, и вообще экран, камера, точнее, да, когда мы снимаем, она очень любит яркие цвета и однотонные, то есть красный, бордовый, синий, голубой, зеленый так себе, да, ну зеленый вообще, в принципе, так себе, он всегда на лицо зелено дает. То есть обязательно яркие цвета. И что касается того, что надевать, вот тут уже очень важно, зависит, конечно же, от события, от мероприятия, но вот, например, я для себя решила, что каждый раз, когда я выхожу в прямые эфиры, там, на телеке или в интернете, или где-то, то костюм, на самом деле, вот именно пиджак, брюки для девушки, да и для парней, наверное, тоже самое крутое, потому что в нем, удобно, не нужно как дураку втягивать в живот постоянно. Давайте будем честными, да, особенно после самоизоляции. Ну, если честно, обтягивающее платье или юбки, мне кажется, это вообще категорически запрещено на телеке, потому что это все так смотрится плохо. Конечно, все зависит от программы. «Секс» Анфисы Чеховой мы можем надеть юбку-карандаш. Так вот, значит, самое главное, чтобы вам было удобно, потому что чем комфортнее вы себя чувствуете, чем увереннее вы себя чувствуете, даже девочки, например, что касается каблука, не стоит надевать там на какие-то эфиры или прямые большой 12-сантиметровый каблук, достаточно будет 5-8 сантиметров, вообще больше, чем. Мальчикам сейчас стало неинтересно, да? Так вот, поехали дальше. Значит, что хочешь сказать про день, когда наступил само выступление, сам прямой эфир? Здесь уже очень важно настроиться. Ну, мы уже даже не говорим о том, что нужно поспать заранее, да, там не есть много всего плохого на ночь и не пить, а очень важно настроиться. Вот я вам просто расскажу свои лайфхаки, как настраиваюсь я, а вы уже потом что-то для себя возьмете или нет. Есть такая прекрасная программа в приложение, точнее, в телефоне, называется Headspace. Head, ну, от голова, space, да, космос. Headspace – это программа для медитации. На самом деле, я всем ее советую скачать. Их, на самом деле, очень много, не обязательно эту. Просто мне там очень нравится мужской голос. Эта программа позволит вам немножечко настроиться на любое событие или важное эфирное событие в вашей жизни. Буквально 15-20 минут медитации, дыхания под этот мужской голос, и вы будете в порядке, я вас уверяю. Дальше мы, конечно же, прогоняем пару раз на какой-то наш материал, тезисы и так далее. И вот мой личный лайфхак, я всегда звоню близкому человеку, чтобы не волноваться. То есть вообще услышать голос, особенно мамы, да, или папы, или там, мужа, жены, это всегда очень... Ну, как-то это тебя успокаивает, ты понимаешь, что вот человек там есть, и все хорошо, ты его услышал. Есть огромное, конечно, количество техник, обязательно нужно настроить свой голос, то есть если вы выступаете с утра, утром, то вы должны попеть, поговорить, вы не должны молчать все утро, пока вы там одеваетесь, чтобы потом сесть в кадр или куда-то выйти на сцену выступать, а потом вы не сможете ничего сказать, потому что голос будет хриплый. То есть вы просто разговариваетесь. Я очень часто использую способ просто пробки во рту и читать «Конек-горбунок». Замечательная вообще русская сказка, да. У старинушки 3 сына, старший, умный был детина. Это прекрасный язык, и вы, например, проговариваете, желательно в туалете или в ванной, где хорошая акустика, эти слова с пробкой во рту, а потом также громко проговариваете это без пробки, и вот, считайте, вы уже настроились, не нужны даже никакие скороговорки.
Очень круто, попробуйте. И что самое главное, вот все говорят, вот боязнь камеры, это там страшная железяка какая-то, которая пугает, и сразу все теряются. Мне очень сложно говорить на эту тему, потому что у меня, в принципе, боязни камеры никогда не было, но я для себя использую вот какой лайфхак. Я всегда, помимо того, что я осознаю, какая аудитория передо мной, я всегда говорю конкретно с человеком. То есть, если я что-то рассказываю, ну, я же понимаю, что все они сидят на диване сейчас, да, или где-то и слушают меня. То есть, я просто вхожу в дома и разговариваю с ними. Мне желательно представить кого-то конкретного. То есть, я рассказываю примерный образ, вот, понимаю, что мой дедушка – это такая яркая очень аудитория Первого канала. Вот я рассказываю ему, как бы я рассказывала. Конечно, опять же, учитывая все нюансы того, как мы с людьми говорим, но это очень помогает, потому что вообще вот это ощущение, даже сейчас вот я сижу, я понимаю, что, господи, я же смотрю в камеру, да, и я просто как сумасшедшая одна сама с собой разговариваю. Обычно у меня такое было ощущение, когда я на радио работала, сначала в Казани, потом в Москве, ты на радиостанцию вообще приходишь, ты там просто один, и охранники. И ты такой думаешь, ну это же просто крейзи, а на самом деле тебя слушали, и потом вот смс-очки-то приходят, Алинка, мы тебя слушали, что ты такое сказал там. Вот, поэтому самый главный лайфхак — представлять кого-то конкретного. И еще один такой, знаете, странный, понимать, что, ну вот, через какое-то время это все закончится, но зато вот прямо сейчас вам нужно выдать максимум. Я обычно так, сейчас выдаем максимум, а потом уже будь что будет. Так, ну а что, я в принципе по этому поводу все тут отговорила, что я вам еще хотела сказать. А у нас будут какие-то вопросы? А Тахир меня вообще в конец бросил, я так понимаю. Сейчас он, скорее всего, появится, да? Я слышу уже микрофон. Все, я еще рассказываю, да? Хорошо. Я тогда хочу... Алина, я никуда, на самом деле, не бил, я все время был здесь и продолжаю здесь быть с вами. Да, я хотела спросить просто, у нас будет какой-то формат вопрос-ответ, или мне просто дальше продолжать разговаривать на какую-то еще тему? По поводу вопросов. У нас есть комментарии, которые пишут дети, и в основном все, конечно же, болеют за свои лагеря Аланы, мы это видим по комментариям, но мы мониторим все комментарии, если будут вопросы, мы их отдельно в конце зададим, поэтому вы можете продолжать, но раз уж я вышел в прямой эфир, сразу хочу задать один вопрос. Вот, Алина, есть такая рекомендация перед выступлением придумать себе какой-то ритуал маленький, который вам всегда помогает потом настроиться на выступление. Есть ли у вас такой ритуал, какой он, поделитесь ли вы с нашими зрителями? Такой вопрос. Да, у меня первый ритуал — обязательно поесть, я без еды вообще никуда не выхожу. Вот если я не поем, то лучше не надо. Но это такое, знаете, для всех. Просто обычно люди говорят, ой, я так не голодна, я нервничаю, я не поем. Вот это большая ошибка. Особенно если ты потом в прямой эфир выходишь на 6 часов подряд. А второй ритуал, да, у меня есть очень странный ритуал, я представляю круг. Так. Я представляю круг, я стою как бы за этим кругом, и потом делаю шаг в центр этого круга и представляю себя вот в самом лучшем, любимом своем месте. Ну, как правило, там у бабушки с беляшом, там, или где-нибудь опять еда, да что ж такое со мной не так. Вот. И представляю, как мне хорошо, как меня все любят, мои родные, близкие, обнимают, или где-то на море, опять же, сейчас это очень актуально. Чувствую вот этот момент силы, прилива энергии, и выхожу из этого круга, потом иду, побеждаю, завоевываю миры, и снова возвращаюсь в этот круг, когда мне не хватает. Вот, ну, какой-то такой лайфхак. Здорово, классно, на самом деле возьму себе на заметку. Если я правильно понял, Алина, самое важное перед выступлением — это обязательно настроиться позитивно, потому что многие перед выступлением волнуются, и мне кажется, есть даже такой момент, когда ты готовишься прочесть стих или выступить на публику,
ты заранее уже знаешь, в какой момент ты забудешь слова или в какой момент у тебя не получится, и программируешь, поэтому, я так понимаю, очень важно об этом не думать, а думать только о хорошем, положительном, и об этом круге, где все хорошо, и мы самые замечательные. У каждого же своя настройка, кто-то музыку любимую слушает, у кого-то вообще музыка любимая, например, очень грустная. Я знаю людей, которые вот перед выступлением включают в наушниках очень грустную музыку, знаешь, такую прям страдают, но потом выходят, зато выдают. Это работает. Просто нужно выбрать свою тактику, когда вам будет комфортно. Вот побывать в комфортном для себя состоянии. Это может быть все, что угодно. Понял. Спасибо большое за ответ. Спасибо за ответ, Алина. Ну, на самом деле, мы продолжаем эфир. Если есть какие-то темы, которые вы хотите обозначить, рассказать о них, мы вас приглашаем. И если будут вопросы, то я также буду вмешиваться в прямой эфир, задавать их, и в том числе вопросы от наших зрителей. Договорились. Я бы дальше хотела, конечно, поговорить на тему, я думаю, что многим будет интересно, особенно тем, кто вообще, в принципе, собирается работать на телевидении или, может, мечтает переехать в Москву. Это не обязательно даже касается телека, а того, как устроиться на работу. Меня просто очень часто спрашивают, как попасть на Первый канал, как попасть на телевидение. Вот я сейчас немножко вкратце расскажу свою историю, и потом дам пару лайфхаков о том, как это можно сделать. Тем более сейчас лучшее время для того, чтобы это сделать. Значит, поехали. Ну, как у меня было, я в Казани закончила Казанский федеральный университет, ну тогда КФИ, на самом деле, экономический факультет, и я работала на Муз-ТВ Казань уже, то есть у нас было несколько проектов, и вела я, и работала журналистом. И я поняла, что, конечно же, мне слишком мало, это там потолок определенный, и я решила поступить на журналистику в Москву. Была такая высшая национальная школа телевидения, я поступила туда на журналистику, на диплом переквалификации, там, переподготовки кадров, он как-то так называется, да, это такой год обучения после высшего образования. И я приехала и была уверена, ну я же такая крутая, из Казани, была уверена, что меня сразу возьмут и на Первый канал, и везде, где я захочу, или на MTV, на которой я мечтала. Но не тут-то было. На самом деле я ходила по максимальному количеству кастингов. Также я подготовила, да, свое резюме, демо. Про демо отдельно потом расскажу, как его сделать. И что самое удивительное, что вот я везде стучалась во все двери, но, не знаю, то ли я неправильно это все делала, то ли что, но мне прям совсем не везло. То есть полгода я вообще никуда не могла устроиться. Например, в телецентре Останкино есть такая экспедиция, да, Первого канала, ты туда приезжаешь на Академика Королева, можешь зайти на 17-й подъезд и вот оставить свой диск с резюме, с почтой в это окошко. Там сидит такая строгая женщина, она его открывает, принимает его, вот так закрывает. Вот. А еще есть огромное количество почт. Знаете, такие почты, типа 1tv, там, собака.ру, вот такие вот. И вот ты на них отправляешь, и такое ощущение, что они там канут никуда, и, скорее всего, никто этих твоих резюме не увидит. Вот, на самом деле, мне просто помог случай. Одногруппник через полгода вдруг увидел мои какие-то страдания и сказал, что, ой, слушай, а у меня есть почта отдела управления персоналом Первого канала, на, пожалуйста. Ну, это просто была конкретная почта вот конкретного человека, который работает в отделе управления персоналом. Я туда отправила резюме, и мне перезвонили там буквально вообще через полчаса после того, как я отправила его, и меня уже взяли на стажировку. Вот, история такая. Но это было очень много лет назад, и там, в 2012 году, да, это было 8 лет назад. Сегодня все обстоит совершенно иначе. Сейчас все телевизионные главы и главы каналов, и главы каких-то блогов в интернетах, они постоянно в бесконечном поиске очень творческих людей, людей, которые хотят и могут работать, может быть, даже людей, у которых нет опыта, но есть талант. И сейчас все их контакты, как вы понимаете, практически открыты. Я уже не говорю о том, что все их личные странички практически всем можно написать. И я знаю, что многие, например, такой человек, как Николай Картозия, да, который руководитель телеканала «Пятница», он вообще на «Пятницу» набирает через Инстаграм. Поэтому
Сегодня это делается так. Вы пишете какой-то определенный список компаний, да, ну, я буду говорить в своей области, да, там, телевизионной, но это может быть и в вашей, в любой. От Первого канала до самого какого-то нишевого канала, но где вы тоже не против поработать. Вот написали вы список там из 50 компаний. Что вы делаете? Вы находите и общие почты, и личные почты, вот так вот на социальных страничках, и рассылаете на все эти почты свои резюме и демо. Только как это делается? Я не могу выполнять Часы сошли с ума. Значит, как это делается? Вы, конечно же, не отправляете просто «Здрасте, я Маша Иванова, я хочу там работать у вас», и просто кидаете резюме. Это делается с огромной какой-то подготовкой, да, то есть вы просматриваете компанию, придумываете программу, в которой вы хотите работать, и вы пишете большое письмо на тему того, почему именно вы подходите, почему именно вы, что вы можете поменять, изменить, добавить. Всегда главы корпораций, компаний тоже ищут какие-то новые идеи, то есть вы можете какой-то небольшой питчинг, ну, письменно сделать своего проекта, то есть это, в принципе, тоже все приветствуется, и если вы понравитесь, вас однозначно позовут. То есть вы по этому списку проходитесь, и вы пишете там на 50 ящиков свое резюме и демо рассылаете, и я вас уверяю, что 1-2 компании обязательно вам ответят. Ну, ни для кого не секрет, что мы все начинали там с низов, там сначала на региональном телевидении, да, я опять же работала, и перейти там на федеральный уровень не очень просто сразу, потому что это такая тонкая грань между тем, когда ты живешь, и то Казань у нас, да, большой мегаполис, можно сказать, и некоторым бывает очень сложно перейти с маленького города на большую федералку, но тем не менее. Что хочется сказать по поводу демо? Демо может быть не только у журналиста, оно может быть у ведущего, у радиоведущего и так далее. Это минутный ролик, который вы к резюме прикрепляете, который свидетельствует, ну, говорит о ваших каких-то ярких кусочках вашей работы, да. Он не должен быть затянут, он должен быть, вот правда, 1-2 минуты максимум, по 15-20 секунд вашей, например, подводки, кусок вашего интервью, показать себя разным, да, то есть разные какие-то ваши амплуа, ну, опять же, актерская демо, это тоже отдельная история. И самое главное, там не должно быть ничего не касающегося должности, на которую вы претендуете. Ну, например, очень часто там ведущие делают ошибку, они хотят быть ведущим на каком-то канале, но шлют туда, например, там нарезку, как они свадьбу ведут под музыку. Но это, честно говоря, не очень хорошо, то есть такое, конечно же, сразу не принимается. Хорошо. Вот. И, собственно, здесь что важно? Здесь важно просто понимать, на самом деле, что хотите вы. Потому что сейчас, по сути, нет вообще ничего невозможного. Сейчас так вообще, тем более, в такое время, вот мне кажется, если кто-то сейчас в институте, тот, кто ищет работу, нас слушает, то обязательно задумайтесь на тему того, что вы прямо сейчас можете подготовить очень классно свое резюме, свои демо, и подумать, есть время подумать над тем, где вы хотите работать, с какой компанией вы хотите связать свою жизнь. И, не знаю, мой пример ярко доказывает, что я вот мечтала попасть на Первый канал и попала. Сейчас у меня уже новые, да, другие мечты, и я очень надеюсь их осуществить. Спасибо. Итак, Алина, еще раз привет, привет. И у нас есть вопросы, интересные вопросы от наших зрителей. Демәк, безнең тамашачылардан да бик күп кенә кызыклы сораулар килеп җитте, һәм без аларны хәзер сезгә җиткерәбез. Итак, вопросы. Есть вот такой вот очень интересный вопрос. Актуально ли радио в наши дни? Что ты думаешь, Алина, по этому поводу? Ну как, радио в смысле? Вот это, кстати, радио, это то, что будет актуально, мне кажется, очень-очень много лет, потому что, ну вот, во-первых, мой муж работает на радио, поэтому я очень хорошо это знаю. Дело в том, что
Ну, да, машины никто не отменял, друзья. В машине сам Бог велел слушать радио, и это такой момент, что несмотря на то, что старшее поколение уже его слушает, и до сих пор, кстати, слушает его дома, там, на приемничках, я знаю таких людей огромное количество, но машины у нас будут всегда, и, в принципе, это очень актуально. В зависимости от того, конечно, в какую радиожурналистику вы хотите пойти. То есть, к сожалению, сейчас все меньше актуальным становится болтология, да, на радио, все больше актуальным какие-то минимальные подводочки ведущих на максимум 20-25 секунд, и потом он снова ставит треки. Да, такое есть, но, опять же, в Москве огромное количество радиостанций, они все борются до сих пор за все частоты там по всей стране, и будет еще актуально много лет. Спасибо. Спасибо большое за ответ. Также у нас есть вопрос. Помните ли вы свой первый прямой эфир? Как это было? Какие были чувства? Да, я вам скажу, что я не просто помню его, я могу сейчас прямо в него погрузиться всем телом, и до сих пор, мне кажется, ладошки уже потеют, если не видно. Первый прямой эфир у меня был на Дворцовой площади в Санкт-Петербурге. Это, опять же, было 9 мая, но дело было в том, что день был очень солнечный, а промерзало и продувало на Дворцовой площади так, что не передать словами. А стояли мы в таких легких плащиках, ну, потому что так было принято. Я не знаю, это какая-то дурацкая, вы знаете, журналистская привычка, что ты должен почему-то мерзнуть постоянно, стоять без шапки, красивый, где-нибудь, где угодно. Вот. И поэтому я была, конечно, в удивительных условиях. Я залезала там на танки, через буквально там одно прямое включение ты отработал, ты перекидываешь кабель, перекидываешь провод на другую улицу, по нему все ходят, ты его переставляешь, только быстренько знакомишься с человеком, говоришь, как тебя зовут? Все, поехали, ты уже выходишь в прямой эфир, в ухо тебе кричат. Ну, в общем, сумбур конкретный, честно говоря, подступало пару раз такое неприятное чувство в горле, но когда ты понимаешь, что вот уже эфир, и вот ты уже в нем, это невероятный адреналин, невероятный драйв. Было, конечно, потом я пересматривала просто, чтобы сделать работу над ошибками, было, конечно, видно волнение невероятное, но этим и славится опыт, что чем больше мы это делаем, чем больше мы на себя смотрим. И, кстати, всем советую, даже если вы журналистом не работаете или ведущим, просто снимать себя на камеру, смотреть на себя со стороны, как вы разговариваете, как вы общаетесь. Это всегда очень полезно. Вот, поэтому, да, вот такой был. Спасибо. Спасибо большое за развернутый ответ. Есть интересный вопрос, не могу его не задать. Если бы вы работали не на Первом канале, то кем бы вы работали и где? Ух, ну имеется в виду вообще другая сфера? Не обязательно. То есть вопрос дословно звучит так. Как вам работа на Первом канале? Если бы вы работали не на Первом, то где? Да, конечно, я бы с большой радостью, и я задумываюсь на эту тему, кстати, я не скрываю об этом, я очень хочу запустить свой YouTube-канал, и у меня, в принципе, есть все для этого. Есть даже идеи, есть даже команда, причем ребята из Казани, которые готовы со мной его начать. Но это, знаете, такое большое дело. Мы все-таки уже взрослые люди, ответственны за семьи, за свои. Поэтому просто так бросать все, основную работу, зарплату и выходить, потому что начать свой блог — это однозначно сразу уйти, скорее всего, в минус. Хочется быть честным, да, перед собой. Поэтому это огромный риск, но кто не рискует, вы сами знаете. Вот, поэтому, да, либо блог свой, либо мне очень симпатизирует телеканал «Пятница», все, что он делает, вообще Коля Картозия. И я не только про «Орел и Решку», я вообще, в принципе, про сам канал. Мне кажется, он очень позитивный, очень классный. Но сами мы все знаем будущее за интернетом, поэтому всем советую на эту тему задуматься.
Большое спасибо. Спасибо, Алина. И еще один вопрос, не могу его не задать, наверное, он интересует все-таки наших активных детей, которые, скорее всего, большинство из них или кто-то из них тоже хотят стать ведущими. Как стать ведущими? То есть именно как алгоритм, как это идет, что зачем нужно сделать? Сейчас время, опять же, повторюсь, абсолютно другое, и всех интересуют ведущие, те, которые как раз не заточены на обучение. То есть это не те ведущие, которые ходили в школу ведущих и обучились правильно говорить по суфлеру, правильно читать. Сейчас все телеканалы и все интернет-блоги ищут людей, которые абсолютно естественны в своем повествовании, ну просто харизматичные, но при этом, к сожалению, ну для меня, для человека, который этому обучался, даже не всегда важна дикция, то есть важно просто быть собой. И что тут важно? Читать книжки, господа, много книжек читать, чтобы быть человеком интересным, чтобы вам всегда было что сказать. И больше того, очень будут востребованы, я уверена, что в ближайшие 10 лет именно ведущие эксперты. То есть если ты эксперт в какой-то области, в области науки, особенно, да, медицины, то ты можешь стать ведущим врачом, ведущим каким-то, да, исследователем. То есть это очень такие популярные направления, и именно блоги я тоже всем советую создавать по такому принципу. Если вы в чем-то очень классно разбираетесь, вы просто придумываете концепцию и идете. А так, если алгоритм такой: отучиться в школе, отучиться в институте обязательно, получить обязательно высшее образование, тут вообще без этого никак. И если вы все-таки очень хотите побольше научиться, то приезжайте к нам. Есть школа Первого канала, есть прекрасная школа Останкина. В обеих я и преподавала, и училась в обеих. Всегда прохожу сама постоянно ориентацию и так далее. Потому что в принципе, телевидение и интернет — это сплошные знакомства, да. Мы постоянно друг с другом знакомимся, обмениваемся новой информацией, постоянно приходится расти, и только таким образом быть на волне. Вот, поэтому, да, и, естественно, дикцию никто не отменял. Если вы просто возьмете 5-10 занятий у преподавателя по либо ораторскому мастерству, либо по голосу, технике речи, то это будет только на пользу. Спасибо, спасибо большое. На этом наше время, отведенное на этот мастер-класс, уже подходит к концу. Большое спасибо, это было нереально круто. Во-первых, большое спасибо за книги, которые вы порекомендовали, и большое спасибо за лайфхаки, советы по одежде. Это все очень полезно. Я думаю, что нашим зрителям всем понравилось. И по комментариям, на самом деле, видно, что многие думают о том, чтобы когда-нибудь тоже стать ведущими. Да, действительно, большое спасибо. Мы вас очень любим. Бигзур рахмат. Biz sizni yaratamiz. Kelasi uchrashuvlarga qadar sog' bo'linglar. Пока-пока. Крепкого здоровья. Рахмат, Бигзур. Demak do'stlar, bizning aligina Alina opa bilan maxsus kurs o'tdi. Ham endi hozirgi vaqtda biz olanlar bilan ham bu olanlarning bosh yetaklari bilan tanishuvni, ularga so'rovlar beruvni davom etamiz. Ham endi bizning hozir boshlanan ikkinchi blok. Aydagiz o'tib ketigali qaysi olanlar bilan biz hozir tanishamiz, lekin onun oldindan bir tamli mag'lumot. Bizning bugun bo'lajak birga tishki osh Oygul opa bilan Salat yoshlar o'zagining direktori Oygul opa Abdurahmonova bilan agarda siz bizning bilan birga ish pishmoq pishirishga tilisiz ekan, naqna hozir Instagramga kirib Salat official bitida bir so'nggi post. Unda yozilgan narsa sizga kerak bo'lajak, narsa azizlarga ham aydagiz shulay birga yiroq bo'lsak da bir-birimizdan bu ora bo'lmagan shekilli birga tishki osh azirlab ish pishmoqlar yasab oshiq. Ham endi ko'pgina kommentariylar bo'ldi bekshab. Biz ularni yozib boramiz, ham albatta bizning efir davomida o'qiyashaqmiz. Ham endi aydagiz qarab ketdik nindi olanlar bilan biz hozir uchrashamiz. Birinchidan bizning bilan hozir tutashashaq Salat Botir olanining bosh yetagi Sag'it abi Kamaliyev, shulayq Salat Samara olanining direktori Shaydulina Gulyazim opam, Salat Ravshan olanidan Nadir abi, Salat Alim shulayq Nadir abi,
Сәләт санак аланының директоры Лейсан апа Сабитова белән күрешәчәкбез. Сәләт яршаллы аланының баш җитәге Азат абый Булатов белән һәм Сәләт Тулпар аланының баш җитәге директоры Динар абый Галимов белән. Димәк, дуслар, әкрен генә безнең әңгәмәләрне дәвам итәбез. Һәм инде берничә комментарий бар иде. Алар бик матур, мин аларны укымыйча булдыра алмыйм. Димәк, хәзер бер секунд. Интекә имәнкәй дигән комментарийлар бар бездә. Шулай ук БТТ аланын яратам. Күп кенә стикерлар һәм батыр дип язалар күбесе. Шулай ук берничә хәтта монда сөрән дә күргән идем. Берничә сәлкеш хәтта әле генә сөрән уйлап чыгарып, аларны язганнар безнең комментарийларга. Шулай ук әйдаманнарга бик күп сәлам юллыйлар. Мәсәлән, а вы знали, что Карина апа Цой и Айзат абыйсы топовый. Дуслар, әгәр дә сез үзегезнең әйдаманнарыгызны яратасыз икән, аларга сәлам сөйләргә телисез икән, безнең комментарийларда языгыз, мин аларны укырга тырышам. Димәк, дуслар, безнең Сәгыйд абый инде әзер һәм әйдәгез бераз Батыр аланы белән Сәгыйд абый белән сөйләшеп алыйк. Батыр аланы бармы монда? Сез мондамы? Сәлам, Сәгыйд абый. Сәлам, Тахир абыйсы. Ничек хәлләр? Яхшы гына, нормальненько гына яшибез. Монда әкренләп карантинда утырабыз, эшлибез, менә шулайрак. Аңлашылды, Сәгыйд абый. Син хәзер кайда? Казандамы, кайсы шәһәрдә? Мин Казанда эшкә урнашкач, Казанда яшәргә туры килә. Менә шулай әлегә. Яхшы, Сәгыйд абый, берничә сорау бар, ләкин ул сорауларны бирер алдыннан мин сүзне сиңа бирергә телим. Сәләт Батыр аланы турында бераз безнең тамашачыларга сөйләп китмәсен микән? Сәләт Батыр турында бераз әйтеп китим. Сәләт Батыр ул ике субстанция, аны берләштерсәң, ул шундый бик кызыклы микстура һәм bir яктан безнең авыл балалары, икенче яктан шәһәр балалары һәм бер коктейль ясыйбыз без Сәләт Батырда, бу сәлкешләрдән. Һәм әлбәттә Сәләт Батыр күп кенә еллар буенча үзенең направлениесен кузгатмады әйтик, ләкин бу елы без Сәләт Батырны музыкаль алан буларак тәкъдим итәргә телибез. Моның өчен кунаклар чакырабыз, мастер-класслар, музыкаль рәвештә үтәчәк. Менә шундыйрак остаханәләр булачак. Ягъни күп кенә өлешебез, ягъни укыту программасы музыка юнәлешендә. Мин бу сүзләрне ишеткәч бик куандым, чөнки менә нәкъ музыка юнәлешен алган алан әлегә юк иде кебек. Мин андый аланны хәтерләмим. Сезгә чыннан да уңышлар телим. Шәп юнәлеш алгансыз һәм инде кызлар, егетләр, әгәр дә сез җырларга яратасыз икән, кайчанда булса голос тапшыруын җиңәргә телисез икән, алайса рәхим итегез Батыр аланына. Һәм инде бер сорау бар, Сәгыйд абый, шундый кызык бер сорау. Сине Сәләттә илһамландырган кеше бармы? Менә Сәләттә үзең сәлкеш булганда бәлки синең әйдаманың булгандыр, ул бармы андый кешеләр? Бір әйтәсем килә, мине Сәләт Батырда бер кеше илһамландырды. Ягъни ул бала. Һәм 2016 елда мин Сәләт Батырны күрдем, таныштым Сәләт Батыр белән. Һәм ул бала, ул Сәләт Батырда булган иде. Һәм Әлфис исеме, бу Батырның йөзе кебек. Һәм бу бала өчен кайбер чакларда мин бик шат, кайбер чакларда мин аны орышырга әзер, ләкин бу бала миңа эмоциялар бирә һәм Батырны күрсәтә кебек. Ягъни чын йөзен Батырның илһамландыра кеше. Чыннан да бу бала прямо супер. Димәк, күргәнегезчә, бары тик без генә сәркешләргә нәрсәдер бирмибез, күбесенчә без алардан алабыз һәм сәркешләр безне шулай илһамландырган өчен, безгә шундый яхшы сменаларны, аланнарны үткәрү өчен илһам һәм көч биргән өчен сезгә бик зур рәхмәт. Сәгыйд абый, синең белән кичкә кадәр сөйләшә алам, ләкин безнең вакытыбыз ахырына якынлаша. Бик зур рәхмәт. Димәк, барыгызны да көтәбез. Кемнәр, әлбәттә, кемнәр җырларга ярата Сәләт Батыр аланында. Сәгыйд абый, күрешербез. Всё, пока-пока. Пока-пока.
Demek dostlar, bizning әлегенә Сағит абый белән очрашу булды. Һәм инде мин күп кенә tilkilәр күрдем безнең комментарийларда. Дөрес аңлаган булсам, безнең Сәләт Батыр аланының символикасы ул ничектер tilke белән бәйле. Һәм инде сөрәкешләр заманнар көтәбез сезнең сөрәннәрне Батырны яратам Батырны дип яза безгә Ильяс Мансуров. Һәм инде Батыр супер дип язган безгә Mad Set дигән никнеймлы катнашучы. Һәм дуслар, алга таба барабыз. Киләсе булып без Сәләт Самара аланының баш җитәге белән очрашабыз. Ул да булса Гөлйөзем апа. Бармы монда Сәләт Самара? Самара иртә беләннән бирле үзләренең сөрәннәрен юлый безнең комментарийларга Самара ра дип. Һәм анда бер ракета рәсеме бар. Дөрес аңлаган булсам, безнең символика ул да булса ракета. Самара 20. Безнең комментарийлар ракеталар белән тулып бара. Һәм инде без тиздән туры эфирда сөйләшәбез Гөлйөзем апа белән. Сез дуслар әзерләгез үзегезнең сорауларыгызны. Һәм аларны туры эфирда сораячакбыз. Димәк, дуслар, аланнарга килгәндә тагын бер тапкыр әйтәм, безнең монда 12 алан бар. Бүген менә монда комментарий килде. Ана телен белсәң дә, чит телендә өйрән, Сәләт тел минем гаиләм дип язганнар. Һәм инде дуслар, безнең Гөлйөзем апа әзер һәм нәкъ менә хәзер берничә секундтан без туры эфирда тоташабыз. Сәлам Гөлйөзем апа. Сәлам Тахир абый. Ничек синең хәлләрең, Гөлйөзем апа? Минеке барсы да яхшы. Аллага шөкер, үзегезнеке ничек? Шәп, Аллага шөкер, монда күреп торам Самара искиткеч дип язылган. Самара синдә искиткеч, Гөлйөзем апа. Рәхмәт, яусы, рәхмәт. Димәк, Гөлйөзем апа, Сәләт Самара турында бары тик 3 җөмлә белән генә Сәләт Самараны аңлатасың. Нинди 3 җөмлә булыр иде ул? Бераз Самара турында ишетеп алыйк әле. Сәләт Самараның башы турында әйтеп киттек. Ул да үз эшчәнлеген 2017 елда башлап җибәрде. Икенче җөмлә ул да булса Сәләт Самара ул галәм кебек текә һәм без гел җиңүгә әзер. Шәп, бик зур рәхмәт Гөлйөзем апа. Һәм инде алан турында берничә сорау сорыйм. Кайчан башлана, кайчан бетә, кемнәр катнашучылар, ниндирәк программа булачак? Сәләт Самара 26 июньнән 9 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Ул да булса Самара өлкәсенең Тихий Зори базасында. Без үзебезгә 7нче сыйныфтан алып 11нче сыйныфка кадәр балаларны җыябыз, 80 бала. Аларның 30% Татарстаннан булса, 70% Самара өлкәсеннән булачак. Безнең юнәлешебез иҗади интеллектуаль юнәлеш. Бу елны үзебезгә яңалыклар да керттек. Төркемнәр безнең исемнәрен үзгәрттек, яңа юнәлеш, Canva дип әйтик, яңа Canva уйлап таптык һәм дә буларның барысында, сменабыз барышында инде ачыклаячакбыз ала бирсә. Әлегә сюрприз булып калсын. Рәхмәт, Гөлйөзем апа, күп кенә яңалыклар турында сөйләдең. Менә без бит барыбыз да аңлыйбыз, хәзер диджитал дөньяда яшибез. Шулай бит һәм элек аланнарда, мәсәлән, интернет белән бәйле төрле кушымталар, приложениялар белән бәйле чаралар юк иде. Ничек тә булса Самара аланының программасы үзенә диджитал дөньядан өлешләр кертәчәкме, ниндидер онлайн чаралар, андай берләр үткәрәсездер бәлки инде үзегезнең социаль челтәрләрдә. Аның турында бераз сөйләп китмәсен микән, Гөлйөзем апа? Бу ситуация инде безгә ул яңалыкларга башкача карарга таләп итә һәм дә инде без дә шушы яңалыкларны үзебезгә алдык. Хәзерге вакытта бик күп кенә чаралар үткәрәбез балалар белән, социаль челтәрләрдә бик актив катнашабыз, аларны җәлеп итәргә тырышабыз, бик күп кенә видеолар, клиплар төшерәбез һәм инде әйдәманнар да хәзер менә шушы онлайн чаралар өстендә эшлиләр һәм бәлки аларны сменада кулланырбыз, ала бирсә. Һәм дә хәзерге вакытта без балалар белән тыгыз элемтәдә торабыз. Шушы телефон, компьютерлар аркылы булса да, алар белән элемтәне югалтмыйбыз. Бик зур рәхмәт. Гөлйөзем апа, менә монда комментарийларда күрәм, күбесе Самара дип иртә беләннән инде безнең комментарийларны тутырды. Шәп, сезгә уңышлар телибез. Телибез сезгә менә дигән смена һәм инде тиздән җәй көне күрешербез. Гөлйөзем апа, Сәләт Самара аланында уңышлар. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Пока, Гөлйөзем апа. Хәерле көннәр.
Әйе, дуслар, безнең белән әле генә элемтәдә Сәләт Самара аланы иде. Самара 20. Бик зур рәхмәт Гөлйөзем апа, һәм без алга таба барабыз. Киләсе булып безнең белән бергә булачак иң интеллектуаль аланның баш җитәге ул да булса Назир абый Курамшин. Һәм без Надир абый белән Сәләт Раушан һәм Сәләт Олимп аланнары турында сөйләшәчәкбез. Бармы монда Сәләт Раушан? Раушан, кайдан бу тавыш килә? Бу сорауга җавапларны комментарийларда яза аласыз. Димәк, дуслар, тагын бер тапкыр бераз гына программа турында сөйләп китәсем килә. Безнең бүген шулай ук Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министры белән очрашу булачак. Моның турында мин әле соңрак сөйләячәкмен. Һәм инде нәкъ менә шуннан соң безне көтә төшке аш. Исегезгә төшереп китәм, төшке ашны безнең белән бергә әзерлисегез килә икән. Инстаграмга кереп карагыз, нинди безгә кирәк булачак матдәләр. Димәк, Раушан, монда күп кенә ябалаклар барлыкка килә башлады комментариядә. Һәм инде без көтәбез безгә Надир абыйның кушылганын. Һәм инде күргәнемчә Надир абый әзер. Сәлам, Надир абый. Әрликем, сәлам сәлкешләр, сәлам әтиәниләр, бабай әлбиләр, дуслар. Барыгызга да бик зур сәлам сезгә. Ничек хәлләр, Надир абый? Әлбәттә шәп, сезнең дә шәп дип өметләнеп калам мин үзем. Әйе, Надир абый, без бүген онлайн җыен үткәрәбез һәм монда безнең белән элемтәдә сәлкешләр, алар бәлки үзләренең сорауларын комментарийларда язырлар, мин аларны яңгыратачакмын. Минем үземнең дә берничә соравым булачак, Надир абый, һәм беренче сорау шундый. Монда барлык аланнарда да баш җитәкләрдә берәр алан бара, синең икәү. Ул да булса Сәләт Раушан һәм Сәләт Олимп аланнары. Әйдә, бераз бу аланнар турында сөйләп китик. Надир абый, сүзне сиңа тапшырам. Алар икәү дә интеллектуаль, алар икәү дә иң балаларны җыя. Димәк, Сәләт Раушан турында әйтеп киткәндә, ул 7-11 сыйныфлар, 7 сыйныфтан алып 11 сыйныфка кадәр. Һәм инде безнең Сәләт Олимп кичкенә балалар өчен, инде кичкенә түгел инде, әмма әз генә яшьрәк балалар өчен. 2 сыйныфтан 6 сыйныфка кадәр балаларны алабыз. Хәтта 1 сыйныфларда безгә килә. Әлбәттә, алар киләчәктә олимпиадаларда, конкурсларда катнашыр дип өметләнеп, кайберләрен иң без әлбәттә алабыз. Һәм инде гомумән безнең Раушанда да, Олимпта да олимпиадалар күбесенчә үзләрен яхшы күрсәткән балалар. Төрле конкурсларда, шахмат турнирында мәсәлән, быелгы үзенчелек кичкенә генә әйтеп китсәм була. Ул да без бер 15-20 иң көчле шахмат уйнаучыларны үзебезгә чакырабыз һәм аларны җыябыз быел. Гадәттәгечә инде безнең Раушанда 220 бала булачак. Инде калганнарын әлбәттә сез үзегез дә беләсез. Бик зур рәхмәт, Надир абый, бик зур рәхмәт. Бүген менә шушындый сорау бар иде, иртә белән зарядка вакытында кемдер сораган иде. 7 яшендәге балалар кайсы аланга килә ала дип. Менә 1 сыйныф дип әйттек, Олимпка гариза тутырырга буламы 7 яшьлек балалар? Әйе, әлбәттә гаризаны тутырып була, һәм инде без бергә уйлап табышып, бәлкем инде Сәләт Олимпта да быел булачак. Бик зур рәхмәт. Надир абый, син инде күптән баш җитәк вазифасын үтисең, шуңа күрә сиңа бераз шундый җитди сорау булачак. Команда турында. Безне бит сәлкешләр генә түгел, әйдәманнар да, баш җитәкләр дә карый. Шундый сорау, ничек җыярга топовый команда? Менә иң шәп, иң текә команданы ничек җыярга? Беләсезме, шундый фраза бар. Синең командаңда синең өчен уңайлы итеп эшләп булсын өчен шундый сиңа команда кирәк. Кайбер очракларда син уйлыйсың, бу кеше командада булырга тиешме, я тигесе кирәк аны үзенең өчен на себе примерить, так скажем, инде һәм инде синең белән, чтобы хорошо человек работал. Яхшы, бик зур рәхмәт, Надир абый. Һәм синең дә безнең белән бергә бер команда булма, шәхсән мин бик шат. Һәм Надир абый, шундый сорау бар. Әйдә бераз гына кулисларны ачыйк. Бераз гына ниндидер тәмлүшка бирик безнең тамашачыларга. Мәсәлән, бәлки ул ниндидер инде чакырылган кунактыр, бәлки ул ниндидер яңа чарадыр. Нинди яңа, нинди кызыклы чара көтелә Олимпта яисә Сәләт Раушан аланында? Мәсәлән, Олимпта
ул чаралар бик күп булачак, чөнки безнең һәр смена ул гомумән бик күп төрле яңа чаралар. Раушанда без әйтәк, гомумән инде 80% ул традицион чаралар. Олимпта инде без ел сайын бик күп төрле чараларны. Пакага әйтә алмыйм төгәл. Ләкин кунаклар турында әйтеп киткәндә, ул безнең беренчедән безнең сәлкешләр булачак. 2005-90 еллардагы сәлкешләр һәм инде бүгенге көндә бик кызыклы очрашу бирә торган абый, апалар булачак. Шәп, бик зур рәхмәт Надир абый. Надир абый, сиңа уңышлар телибез. Сәләт Раушан аланнар, Сәләт Олимп аланнарына уңышлар телибез. Комментарийлардан күрәбез, сине барысы да ярата. Раушанга барырга телиләр, Олимпка барырга телиләр. Инде түземлек тә бетә, бу сәлкешләрдә тизрәк җәйне көтәләр. Бик зур рәхмәт. Күрешербез, сау булыгыз. Пока-пока, Надир абый. Әлбәттә күрешербез җәй көне. Бик зур рәхмәт безгә кушылган өчен. Һәм инде дуслар, без алга таба барабыз. Безнең әле Сәләт Санак аланы, Сәләт Яршаллы аланы һәм Сәләт Тулпар аланнарының баш җитәкләре белән очрашу көтә. Һәм инде тиздән безгә кушылачак Сәләт Санак аланының баш җитәге Ләйсән апа Сабитова. Димәк, дуслар, комментарийлар турында искә төшереп китәсем килә. Сораулар сорагыз. Әлбәттә, бу сораулар бик мөһим. Һәм инде сезгә ниндидер кызык информация бар икән, бу информацияны бүген алырга тырышыгыз, чөнки нәкъ менә бүген без Сәләт онлайн Сәләт җыенында барлык баш җитәкләр белән туры эфирда күрешәбез. Димәк, дуслар, тагын бер тапкыр программа турында бер кызык әйбер сөйләп китәсем килә. Бүген безнең белән хәтта кичке чара да булачак. Бер кичке чара ул интеллектуаль кичке чара булачак, икенчесе күбрәк иҗади. Бу чаралар турында безгә күбрәк әле Ислам абый да сөйләр һәм без көтәбез безгә кушылганын Ләйсән апаның. Нәкъ менә хәзер без Ләйсән апа Сабитова белән элемтәгә керәчәкбез. Хәзергә укыйм комментарийлар. Гайрәт, санак, санак дигән комментарийлар. Димәк, кайбер аланнар бик актив һәм сезне шул ук актив булырга чакырабыз. Димәк, Ләйсән апа әзер һәм нәкъ менә хәзер без аның белән шалтыратышабыз. Сәләт Санак аланы, сез мондамы? Әзермесез Ләйсән апа белән очрашырга? Сәлам, Ләйсән апа. Ничек синең хәлләрең? Шәп, аудагыл, монда рәхәтшене бел. Шәп, Ләйсән апа, мин сине һәрвакыт шундай елмаючан, шундай сөрәннәр белән актив баш җитәк дип хәтерлим. Ләйсән апа, бик шат сине күрергә. Димәк, Санап аланы турында берничә кызыклы мәгълүмат бирерсең микән безнең тамашачыларга? Рәхим. Әйе, безнең аваныбыз 14 июльдән башлап 27 июльдән июльгә кадәр фәнсәр базасында узачак. Белгәнегезчә, безнең төп юнәлешебез ул да булса IT, һәм без гадәттәгечә сәлкешләр өчен Python телендә программалаштыру, системный администрирование, веб-разработка, график дизайн һәм шулай ук робототехника буенча дәресләр алып барабыз. Безнең бик шәп укытучыларыбыз, алар Казан федераль университетының, Иннополис университетының һәм шулай ук Мәскәүдә Высшая школа экономики университетының алданғы студентлары булып торалар. Һәм безнең укытучыларыбыз арасында шулай ук цифровой прорыв хакыйкатыны һәм WorldSkills Russia бәйгесенең җиңүчеләре дә бар. Вау, афәрин Ләйсән апа, бик кызыклы программа, бик күренекле шәхесләр, бик кызу һәм бик кызык булыр дип уйлыйм. Һәм инде Ләйсән апа, шундай бераз креатив сорау бар минем синең өчен. Әйтик, син Сәләт Санап аланына үзең белән бары тик 5 әйбер генә ала аласың. Теләсәң инде әйбер, ноутбук, мәсәлән, анда күлмәк, белмим, 5 кием булмасын, киемсез булмый бит инде. Шуңа күрә 5 әйбер, киемнән тыш 5 әйбер ала аласың. Бу 5 әйбер нәрсә булыр иде? Команда. Әйбер түгел, но иң яраткан, иң шәпски сәлкешләр, Сәләт Санакның атмосферасы, ноутбук һәм мәхәббәтне алар идем. Шәп, бик зур рәхмәт. Ләйсән апа, һәм менә монда сорау килде. Онлайн смена турында сөйләгез әле. Әгәр дә мин дөрес хәтерләсәм, онлайн смена узды Сәләт Санакның ничек узды? Әйе, без
Хәзер дөресен әйткәндә, на прошлых выходных 3 көн дәвамында беренче онлайн сменабызны уздырдык. Без балаларны туплап, аларны төрле төркемнәргә бүлеп, шулай ук сәләт атмосферасына күчтек. Һәм безнең туртаяклар булды, шәмшекләр булды, төрле кызыклы мастер-класслар һәм дәресләр узды. Кичке чараларыбыз да бик шәп узды дип әйтәсем килә. Һәм безнең онлайн смена тәмамланганда без барлык сәлкешләр дә, баш җитәкләр дә, командабыз да җыелды. Һәм чөнки без чын күңелдән сәләт атмосферасы белән проникли дип әйтсәм дә була. Бик зур рәхмәт, Ләйсән апа. Шуннан да атмосфера дигәндә, менә бүген дә иртә беләннән бирле сәләт атмосферасы әйтерсең форумнан китмәгән кебек, шулай ук сәләт санак онлайн сменасы да узган дип уйлыйм. Бик зур рәхмәт. Шуның белән сораулар тамам. Һәм инде без синең белән әлегә саубуллашабыз, Ләйсән апа. Пока-пока. Пока-пока. Безнең белән әле генә элемтәдә булды сәләт санак аланының баш җитәге Ләйсән апа Сабитова. Әгәр дә сез программист булырга телисез икән, компьютерны, ноутбукны бик каты яратасыз икән, һәм интернетны яратасыз икән, һәм сезгә IT юнәлеше якын икән, барыгызны да көтәбез сәләт санак аланында. Һәм инде киләсе булып біз туры эфирда көтәбез Яршаллы аланының баш җитәге Азат абыйны. Азат абыйны кемнәр белә, Яршаллы мондамы, яр дигән комментарийлар күрә идем иртә беләннән. Әйе, санак, хочу увидеть Динар абый дип язганнар. Динар абый да бик тиздән безнең белән элемтәгә керәчәк. Һәм инде әлегә без көтәбез сәләт Яршаллы аланын. Димәк, дуслар, ничек уздысын төркем вакыты? Безнең бит әлеге чыгышка кадәр төркем вакыты иде. Языгыз комментарийларда нәрсә эшләдегез, таныштыгызмы, уйнадыгызмы, нинди уеннар уйнадыгыз? Минзәлә кайда дип сорыйлар монда. Әйе. Барыбыз да төрле шәһәрләрдә булуга карамастан, барыбыз да бергә онлайн бер гаилә кебек шушы чараларны үткәрә алабыз. Миңа калса бик текә. Комментарийлар шундый күп, мин хәтта аларны укып өлгерә алмыйм. Димәк, безнең Азат абый әзер, һәм инде берничә секундтан безнең белән монда Яршаллы аланы директоры Азат абый булачак. Яр, сез мондамы? Сәлам, Азат абый. Сәлам, Тахир абый. Ничек синең хәлләр? Минем шәп, үзеңнең ничек? Аллага шөкер, чөнки бүгенге көн сәләткә багышланган һәм бүгенге көнне без сәләт белән бергә үткәрәбез. Азат абый, син быел сәләт Яршаллы аланына директор булып барасың, шулаймы? Әйе. Яхшы, алайса, Азат абый, син беләсеңдер, кайчан уза, кайда уза, ничек уза, бу сорауларга җавапны синнән сорыйбыз. Рәхим ит, Азат абый. Сәләт Яршаллы 24 июньдән кадәр, 24 июньдән 4 июньгә кадәр без Бумажник базасында булабыз, Яршаллыда, анда бездә бик шәп бассейн да бар. Аннары без Биләр форумына барабыз, 9 июльгә кадәр. Шәп, менә монда комментарийлар килә, Азат абый красавчик дигән. Әйе, мин дә бу комментарийларга кушылам. Азат абый, яхшы. Яршаллы аланының юнәлеше нинди? Безнең төп юнәлеш инде ул интеллектуаль һәм иҗади юнәлеше. Һәм шулай ук бездә спорт бар. Anlaşıldı. Azat abi, менә шундый сорау сорыйсы килә сиңа. Нәрсәсез яхшы смена үткәреп булмый? Нәрсәсез? Панамкасыз. Панамкасыз. Яхшы. Үземгә язып куярмын, панамка белән барырмын, аңла да яхшы. Азат абый, һәм инде тагын бер сорау, укыту программасы буенча, бәлки күренекле шәхесләр чакырасыздыр, бәлки ниндидер секрет бардыр, һәм сез бу секретны бүген онлайн форумда әйтергә телисездер. Бармы андый внутричоклар дип әйтсәк тә була миңа калса? Әйе, бар. Быел Яршаллыга 5 ел инде тула. Беренче безнең бәләкәй инде юбилей, һәм без әйдаманнар белән, команда белән күп сюрпризлар әзерләдек, һәм шуңа күрә гаризаларны җибәрегез һәм Яршаллыда күрешербез. Пока что сюрприз. Рәхмәт бик зур, Азат абый. Безнең белән элемтәдә Азат абый иде, сәләт Яршаллы аланы, һәм без синең белән сау булашабыз әлегә. Пока, Азат абый. Пока.
Demek, dostlar, yarşallı alanı bilen de əngəmə uzdırdık. Hem indi biz alğa taba barabız. Kilesi bula biz şaltratabız kimge? Dinar abıға. Kimdir bunda yazğan idi, bir qatı Dinar abını kurası kilədi. Nək mənə xəzir biz Sələt Tulpar alanının baş itəgi Dinar abı bilen turdan tura efirdə kuruşaşak biz. Dirsingini etkəndə Tulpar alanı şəxsən mənə bir kişi, hem Tulpar alanı bir neçə yıl Sələtdə эшләп килә. Әгәр дә сәлкеш булсам, бәлки мин дә Tulpar аланына барыр идем дигән фикер бар хәтта. Димәк, дуслар, әйткәнемчә, тиздән безгә кушылачак Динар абый һәм Динар абый инде әзер. Әйдәгез бергәләп каршылыйк Tulpar аланын. Сәлам, Динар абый. Сәлам, Тахир абый, сәлам. Ничек хәлләрен? Әйбәт, Башкортстанда утырам. Әйбидә. Самоизоляциядә. Да, хәзер. А? Авылдамы? Авылда. Шәп, Динар абый, алайса әбиләргә, бабаларга барысына да күп сәлам әйт онлайн сәләт җыеныннан һәм без әкрен генә башлыйбыз. Динар абый, беренчедән нәрсә ул Сәләт Tulpar аланы синеңчә? Үзе Tulpar, ул безнең символика Tulpar канатлыгат. Получается, Башкортстанда риваяттә батырның иң якын дусты канатлыгат. Ул яна биеклеккә омтылырга булыша иде батырлары. Anlaşıldı. Сәләт Tulpar аланының юнәлеше нинди, направление? Юнәлеш бездә әлбәттә иҗат. Бездә шундый дәресләр бар, вокал, ул да булса татар теле, быел бездә яңа дәрес ул хореография һәм инде театр. Динар абый, менә монда комментарийларда күрәм, сине бик каты яраталар барысы да. Динар абый, яратам дип йөрәкләр күрсәтәләр. Һәм инде менә хәзер туры эфирдан син сәлкешләргә нәрсә әйтергә теләр идең? Һәм бу берничә секундны, бу мизгелне сиңа тапшырам, сәлкешләргә мөрәҗәгать итү өчен. Рәхимет, Динар абый. Сәләтне яратыгыз. Tulparны яратыгыз. Раушанны яратыгыз, рухиятны яратыгыз, биләрне яратыгыз. Һәм инде гомумән сәләтне яратыгыз. Шулай бит. Әйе. Бик зур рәхмәт. Һәм идә утырыгыз. Рәхмәт. Әйе, Динар абый, синең белән сөйләшү һәрвакыт бик рәхәт уза. Һәм синең белән кичкә кадәр сөйләшеп идек, ләкин безнең вакытыбыз ахырына якынлаша. Синең белән әлегә саубуллашабыз һәм хәерле көннәр телибез. Рәхмәт. Авылда күп ашама, яме, Динар абый. Авылда мин белән күп ашалар. Ярый, күрешербез. Пока-пока. Димәк, дуслар, шуның белән безнең әлегә баш итәкләр белән очрашу тәмам, ләкин әле без барлык аланнар белән очрашачакбыз. Һәм инде хәзер шуны әйтәсе килә, безнең очрашу булачак. Безнең бүген бик мөһим кунагыбыз бар. Ул да булса Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министры Фатахов Дамир Илдус улы. Аның белән очрашу булачак һәм бу очрашуны үткәрер өчен мин сүзне тапшырам минем коллегамга, ул да булса Ислам абый. Каршы алыгыз Ислам абыйны. Йоу, сәлам, дуслар, исәнмесез. Рәхмәт Тахир абыйга, рәхмәт сезгә сәлкешләр. Без дәвам итәбез. Исегезгә төшерәм. Сәләт җыены онлайн. Без дәвам итәбез. Без бүген инде сәгать 9-дан иртән эфирда һәм бүген без көне буе сезнең белән, сез көне буе безнең белән туры эфирда 12 сәгать. Сез безне карый аласыз. YouTube'та, минемчә иң күп караучылар YouTube'та, ВКонтактеда һәм Instagram'да. Һәм инде күбесе YouTube'та булгач, без комментарийларны күбесенчә укыйбыз YouTube'тан. Шуңа күрә рәхим итегез, лайклар куегыз һәм инде комментарийлар калдырыгыз. Һәм инде берничә мизгелдән элемтәгә чыга Тахир абый әйткәнчә Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министры Фатахов Дамир Илдус улы. Һәм инде берничә мизгелдән без аны күрәчәкбез экранда һәм аның белән элемтәгә чыгабыз. Менә, исәнмесез? Хәерле көн. Здравствуйте. Хәерле көн, исәнмесез? Добрый день всем. Хәерле көн. Для начала, наверное, хотелось бы дать вам слово, чтобы вы поприветствовали всех наших зрителей.
потом уже, наверное, начнем беседу. Ну, я с удовольствием приветствую всех зрителей. Салям, салям, барысқа доброго дня. Отличный формат. Я очень рад, что Салят так быстро перестроился и в очень современном формате проводит форум. Я сначала, когда мне рассказали, я сначала не поверил, что вот в таком формате и с таким количеством людей, охвата будет проходить форум. Это очень круто, что несмотря на те сложности, которые сейчас происходят, Салят, то, в чем я и не сильно удивляюсь, в итоге первым перестроился и проводит форум. Наверное, не слукавлю, если скажу, что Салят первый в стране проводит вот такой масштабный форум онлайн. И ну, это почерк, это именно по-настоящему отражает Салят и отличает Салят от всех других организаций. Вы крутые, мы вас очень любим, уважаем, вы большие молодцы. Спасибо большое, Бигзу Рахмат. У нас есть 20 минут в эфире, чтобы с вами пообщаться. У нас есть вопросы, которые предложили дети, Салькеша, Айдаманы. Много вопросов неформальных, поэтому, я думаю, беседа такая душевная получится. Первый вопрос, раз уж тут время обеда, вот, интересуется, любите ли вы готовить? И, может быть, у вас есть какое-то коронное блюдо? Может быть, даже поделитесь рецептом. Куда-то вы пропали у меня. Вы меня видите? Вот сейчас, к сожалению, нет. Я вас технически, но я думаю, что сейчас мы это исправим. Да, ну что, наша беседа, я думаю, вот-вот обязательно продолжится. Вот не успел я задать первый вопрос. Кстати, сейчас время обеда, хазір түшкі аш. Менә Дамир Эльдусовичтан сұраған идем, иң яраткан ризыгы. Нажал. Я, видимо, еще не такой прогрессивный, как вы. Еще учусь, как правильно пользоваться всеми современными способами коммуникации. Ну, главное, все получилось, и мы вас слышим. Самое главное. Да, какой первый вопрос? Нет, первый вопрос. В общем, тут интересуется, любите ли вы готовить, и, может быть, есть у вас такое любимое коронное блюдо, которое вы для всей семьи готовите? А я только что готовил сырники. Я не знаю, насколько порадует это блюдо вас, но так в целом я люблю больше кушать, чем готовить. Ну, сырники, это отлично, это отлично. Хорошо, следующий вопрос, он тоже, видимо, интересует всех детей многих. Есть ли у вас любимая компьютерная игра? Может быть, это PlayStation, может, компьютер, может, на телефоне у вас есть какая-то игра? Может, расскажете, если не секрет. К сожалению, я очень рассчитываю, что у меня появится когда-то столько времени, чтобы играть в игру на компьютере или на телефоне. Из воспоминаний у меня из детства игра, когда появились только первые, я не знаю, нынешнее поколение, наверное, даже уже не помнит, был волк, который ловил яйца. Да. Такая замечательная игра, компьютерная, точнее, такая, даже не приставка, да, это такая небольшая штука была, я даже не знаю, как ее объяснить. Но, в общем, это была игра, в которую мы очень долго играли. А так я люблю порезаться сейчас, если уж есть время, в FIFA с сыном, поиграть в футбол. Да, наверное, к сожалению, все. Ну, замечательно. Я думаю, кстати, да, есть всякие аналоги PlayStation такие, или Tetris. Ну, я думаю, тот, кто понял, о какой игре шла речь. FIFA это замечательно. Кстати, тут футбольный вопрос тоже был, наверное, самый актуальный вопрос десятилетия прошедшего. Месси или Роналду, все интересуются? Месси. Месси? Да. Отлично. Окей, мы двигаемся дальше. Тут у нас такие вопросы в сфере интернета. Раз уж мы тут телефона коснулись, спрашивают, сейчас очень популярно называть топы. Можете ли вы назвать топ-3 любимых YouTube-канала? Может, все-таки есть время иногда взглянуть на YouTube? Да, YouTube очень популярная площадка, платформа. Я смотрю Дудя с удовольствием, достаточно давно, с момента того, как молодежь Татарстана меня с ним познакомила. По итогам встречи 14:30 летом прошлого года я так достаточно последовательно смотрю все выпуски. Сам смотрю с удовольствием редакцию на Ютубе.
Ну вот, наверное, вот эти ключевые программы, которые... И смотрю вот все то, что, опять же, молодежь присылает. Ивлееву смотрел только потому, что она одна из топовых была по итогам нашего исследования. Не могу сказать, что я продолжаю ее постоянно смотреть. Вот. А так, наверное, Дудь и редакция. Спасибо, спасибо, было очень интересно. Вот тоже продолжая тему, интересуется, какую музыку слушаете вы? И вот в дополнение вопрос, кого бы вы отметили из молодых татарстанских, не знаю, певцов, музыкантов? Я, наверное, не буду сильно оригинальным. Если я лично, то я больше слушаю, конечно, наверное, что-то из 90-х, не сильно, может быть, понятное нынешнему молодому поколению, с одной стороны. Но хотя вы все, наверное, знаете и Меладзе, и Агутина, это мои любимые исполнители, особенно когда Агутин сейчас в онлайне делает свои концерты, это очень круто. Да. Мне кажется, вся страна смотрит. Ну, в общем, это мои любимые исполнители, если так брать за классику, да. А так приходится слушать с удовольствием, точнее, слушаю всю современную музыку, разную. Опять же, все то, что сейчас слушает молодежь. Мне вроде бы интересно и положено по долгу службы, но при этом это тоже качественное, разное. Люблю слушать разную музыку. Мне кажется, вообще у любого исполнителя в любом стиле есть какие-то свои изюминки. Я в разных стилях и у разных исполнителей нахожу хорошие композиции, которые с удовольствием вставлю себе в плейлист. Из наших ребят, я не знаю, попаду ли я в ваш топ, мне нравится Айгуль. Я с удовольствием слежу за ее творчеством, несмотря на то, что она там и в Европе, и, ну, в общем, такой человек мира уже. Из наших мне нравится творчество Зарины. Я периодически даже где-то лайкаю, ставлю какие-то. Мне нравится творчество Multi Music, извини, что... Чего себе? Даже не с тебя начал. Ильгиз Шихразиев, если не ошибаюсь. Да-да-да, все верно. Да, Ильгиз мне нравится. В Кремле последний раз, он когда выступал, и как раз подходил в этот момент. Очень, очень, мне кажется, большое будущее у него. Ну, в общем... и знаете, кто еще в сети мне попадался? Камиль, если не ошибаюсь, The Cam. Да, рэпер. Да. Вот мне очень тоже самобытный чел. В общем, ну как-то так. Спасибо. Очень интересно, очень интересно. И, кстати, если вы не знали, те, кто нас смотрит, я вам потом еще отдельно расскажу про всех этих исполнителей. Может быть, вы для себя их откроете. Это я зрителям говорю. Так, следующий вопрос. Вот тоже, мне кажется, довольно интересный. Он уже из другой, наверное, сферы. Помните ли вы первый день в роли министра? Вам запомнилось что-то наиболее яркое из этого дня? Ну, мне, наверное, запомнился в первую очередь разговор с президентом республики. Наставление Рустама Нургалиевича, его искренняя вера в важность и значимость работы с молодежью. Это, наверное, самое яркое впечатление от первого дня. Ну и вот это, наверное, перспектива, желание, возможность что-то хорошее сделать для молодежи Татарстана. Очень эмоциональное состояние первого дня. Как-то так. Спасибо. Следующий вопрос, вот тут, кстати, несколько раз даже, да, он есть, про Салят. Про Салят спрашивают, как бы вы описали Салят вот буквально в нескольких словах? Если бы кто-то предложил 5 слов, я не знаю, может быть, не хватит 5 слов, но, тем не менее, ассоциации, когда вам говорят молодежная организация Салят, что первое приходит на ум? Салят. Ну, Салят это бренд Татарстана. Салят – это рух, Салят – это искренность, Салят – это семья, Салят – это по-настоящему, и Салят – это честно. Спасибо. Спасибо большое. Ну, тут в продолжении темы тоже вопрос. Хотели бы вы направить своих детей в Салят? Может быть, даже какой-то профиль Алана, может быть, я не знаю.
С удовольствием. Я и когда был в гостях на форуме, даже после этого приходил, рассказывал своим детям. Я бы хотел, если вы меня спрашиваете, но у меня такой принцип воспитания и коммуникации с детьми. Они выберут сами. Я буду только рад, если это случится. Замечательно. С удовольствием. У них еще есть время. Я имею в виду даже у среднего, у младшего. Алла берсе. С Удовольствием будем ждать. Следующий вопрос тоже к нам поступил. Он уже, видимо, касается того, что будет после самоизоляции. Но вот, говорят, если бы вас попросили провести экскурсию по нашей республике, по Татарстану, в течение 1 дня, куда бы вы сводили этого человека? Может быть, какой-то другой район или в Казани в какое-то конкретное место? Что бы вы показали? Я показал Министерство по делам молодежи. И показал бы наши молодежные центры, показал будущее, тем более это случится уже летом, показал бы лучший, не побоюсь этого слова, в Европе, экстрим-парк, который строится для молодых людей, движение УРАМ с инициативы выходил, и президент Татарстана поддержал. Я бы показал молодежь разную, в общем, поделился этой энергией, которая уникальна. С удовольствием бы рассказал о молодых людях Татарстана. Замечательно. Я видел фотки экстрим-парка, это очень круто, очень круто. Дай бог. Да, многие это увидят. Окей, вот тоже много на самом деле вопросов интересных. Если бы предложили выбрать гимн Министерства молодежи из существующих песен, которые уже написаны, есть ли такая песня, как вы думаете? Я не знаю, придет ли сразу на ум что-то? Я бы сделал микс, наверное, какой-то, причем вместе с вами. Давайте что-нибудь придумаем. У нас пока нет гимна, это круто, если вы выйдете с какой-то инициативой, микс из разных песен, но которые как раз передают дух молодежи Татарстана. Я буду искренне рад. Даже вместе с вами на каком-нибудь инструменте сыграю или пару куплетов спою. Вау, это очень круто. Я, кстати, с удовольствием. Мне кажется, интересная затея тут у нас рождается в прямом эфире. Окей, двигаемся. Олга, нет, я на самом деле с удовольствием. Мне кажется, можно подключить многих артистов, даже тех, которых вы назвали, и сделать какой-то действительно такой, не знаю, назвать ли это гимн, но вот что-то такое молодежное. Окей, двигаемся дальше. Есть еще у нас вопросы. Интересуются по поводу книг. Тоже такой самоизоляционный, наверное, вопрос, хотя и не только. Какой-то must-read для молодежи, может быть, какие-то книги, которые повлияли на вас в молодости, что бы вы посоветовали почитать? Ну, если в молодости, я буквально недавно в прямом эфире на этот вопрос отвечал, я надеюсь, что молодые люди уже прочитали. Если нет, обязательно прочитайте «Герой нашего времени», прочитайте «Мастер и Маргарита». Это то, что на меня оставило из молодости, как вы говорите, из школьной поры впечатления, хотя перечитывая потом, это уже совершенно другое произведение, другое понимание. Я бы посоветовал теорию поколений, чтобы лучше понимать и старшее поколение, и нынешнее, когда мы говорим про поколение Z, про поколение X и так далее. Да? Небольшая книга, но, как мне кажется, очень хорошо иллюстрирует вот эти уникальные черты разного поколения, ценности, принципы и помогает в коммуникации понимать разные поколения. Зулейху давайте прочитаем вместе, если кто-то не прочитал. Зулейха открывает глаза, идет сериал сейчас. А я как мне кажется, один из первых, наверное, некорректно говорит. Но, в общем, я сразу, как только она вышла, с удовольствием замечательное произведение прочитал. И очень мне понравилось на одном дыхании. Если чуть постарше ребятам, кто уже задумывается о каких-то своих бизнес-проектах, о самоорганизации, прочитайте Кови «7 навыков высокоэффективных людей». В определенный момент это была моя настольная книга, но советую, и кто прочитал, еще раз прочитайте. Она в разный период времени по-разному помогает, открывается, по-разному раскрывается. Вот, наверное, так.
Спасибо, спасибо. Я думаю, многие записали ваши рекомендации. Продолжим. Курпатова почитайте про то, что с разумом с нашим происходит. Его исследования про разум, как он влияет на наш головной мозг. Просто на простом языке тоже есть хорошие и статьи, и книги. Что-то посложнее воспринимается. Но просто его теория того, что происходит с людьми, когда они все в гаджетах, когда они в сети, в интернете, эта часть тоже интересна. Спасибо, спасибо за рекомендацию. Вот тут вопрос, который много раз уже повторялся. Ездили ли вы в детстве в различные лагеря, смены? Да, Лавашка, спасибо за вопрос. Это моя любимая пора. Я каждое лето, меня родители отправляли минимум на 2 смены в лагерь. В большей степени это было Лебяжье, лагерь «Экран», «Молодая гвардия». Спортивно я играл в футбол профессионально, и мы по 2-3 смены проводили в летнем оздоровительном лагере. Это очень круто. Я искренне сочувствую тем ребятам, которые еще в лагере, точнее, в лагерях не были моего возраста, когда мы общаемся. А кто еще не был из ребят, всем рекомендую обязательно быть. Ну а Салет — уникальная площадка, отличная атмосфера, хороший лагерь. Вы молодцы. Спасибо. Вот еще вопрос касательно путешествий. Вот кого-то интересует последняя страна, которую вы посетили, но я бы еще дополнил, что касается путешествия внутри России, чтобы вы тоже посоветовали, чтобы уже на будущее кто-то, может быть, запланировал съездить в классное место в России. Да, спасибо. Я последний год-два с учетом работы много поездил по нашей стране, познакомился с коллегами из других министерств, ведомств нашей большой страны. Но из того, чтобы, во-первых, для себя совершенно по-другому открыл Россию, уникальные места, красоту. И одно из последних мест — это Алтай. Я очень рекомендую, как модно говорить, место силы. Мне кажется, это абсолютная правда. Алтай — уникальное место. Озера, Телецкая, природа, сама тайга. В общем, очень рекомендую. Из ближайших, куда мне хочется поехать, это на Байкал. Я, к сожалению, не был еще. Но это вот такой тоже пункт must visit. Да, спасибо большое. Тут, кстати, много комментариев пишут, что да, Зулиха открывает глаза, замечательное произведение, дополняют. Но, к сожалению, у нас буквально минута времени осталось, и у нас вот есть завершающий вопрос, и его много раз произносил тот же Дудь, которого вы сегодня упоминали. В чем сила? Ну, я оригинальным не буду, хотя Дудь всегда против, когда так отвечает. В правде, я полностью соглашусь с главным героем известного фильма. В правде, и я отвечаю в зависимости от настроения равнозначно, иногда в любви, но, вот как мне кажется, это две составляющие: в правде и в любви к друг другу, к себе, к ближнему, к искренней, настоящей любви, которая помогает преодолеть все сложности, все трудности в жизни. Любите искренне, по-настоящему, всем сердцем, всей душой. А из пожеланий, коль мы заканчиваем, я хочу всем пожелать, чтобы искренне верили в себя, в свои силы. Я могу, исходя из своего опыта, точно сказать, что все возможно. Я всегда заканчиваю свои выступления этим посылом к молодым людям. Верьте в себя, у вас все получится, если вы будете верить в свои силы, даже если никто уже не верит, и вам кажется, что все пропало. Верьте, если вы идете к своей цели, если вы искренне в нее верите, никого не слушайте, у вас все получится. А мы, как Министерство молодежи, обязательно всем, чем сможем, поможем. Спасибо. Рахмат. Рахмат. Саулус. Саулус, благодарим вас за беседу. Надеюсь, что всем нашим зрителям она понравилась. Мы благодарим, Дамир Ильдусович, вас. Бик зор рахмат сезге. Мына шундай біздің көп кіна комментариялар, мұнда сұраулар, көп кіна сұраулар кетті. Қызғаныш біздің министр білен бары тек 20 минут қына аралашу болды. Сұраулар бик көп. Ниндер сұрауларына бердім. Қойсыларын үлгірмәдім. Ғафу етегіз. Ләкин сұрауларығыз үшін зур рахмет. Сәлкішлер. Инді біздің сағат
Бер, көндізгі бір. Әйдәгіз шундай сұрау, кімнәр нәрсә ашый? Менә хәзер төшке аш вакыты. Менә кемнәр нәрсә хәзер ашый? Әйтегез әле миңа. Кемнәр кыстыбы, эчпочмак, бургер, хот-дог, нәрсә сез үзегез әзерләдегез, нәрсә сезгә әзерләде әниләрегез, әтиләрегез, әбиләрегез, бабаларыгыз, кем белән сез торасыз, кем белән сез самоизоляциядә, әти-әниләрегездер инде күбесенчә. Кемнәр нәрсә ашый төшке аш вакытында? Әйдәгез әле белешик, һәм инде әлбәттә без аны бүген әйткән идек берничә тапкыр, тиздән элемтәгә чыга Сәләт яшьләр үзәге директоры Айгөл апа Габдрахманова. Так, мин пока укыйм: сырники, пәрәмәч, гөмбә белән бәрәңге, пирожки, манты. Кемдер шикләвек ашый, йомырка, пельметроны дигән. Бу пельменинең ниндер, наверное. Нәрсәдер? Пельметроны. Додо пицца. Пәрәмәч, гуляш, китте монда комментарийлар. Без көтәбез, тиздән безгә кушыла Сәләт яшьләр үзәге директоры Айгөл апа Габдрахманова. Туры эфир, ул өйдә һәм ул пешерә эчпочмак. Һәм хәзер ул безгә сөйләр, ничек дөрес иттереп, тәмле иттереп, шәп иттереп эчпочмаклар пешерергә. Һәм инде бәлкем сез дә әзер аның белән бергә пешерергә. Сәләт official Instagramында анда бар иде пост, соңгы пост. Нәрсә әзерләргә кирәк, шул эчпочмакны пешерер өчен. Мин укыйм. Так, Айгөл апаның эчпочмакларын көтәм. Мин дә көтәм. Творог, кемдер ашый, шәк-шәк, пельмень. Менә берничә тапкыр монда пельмень дип язганнар. Вау, кемдер бәлеш ашый. Тәмлеме бәлеш, языгыз. Пельметроны ул азнакай дигән. Берничә тапкыр пельметроны дип яздылар. Кемдер пицца ашый, пиццын языгыз, менә нәрсә белән пицца ашыйсыз? Сыр белән анда, нинди, маргарита, пепперони, плов, кемдер. Ага, Айгөл апаны күрәм, хәзер ул тиздән шулай була эфирда. Мин әлегә укыйм, кем нәрсә ашый. Берничә мизгелдән Айгөл апа Габдрахманованы сез дә күрерсез, һәм ул безгә сөйләшәк, ничек тәмле иттереп эчпочмак әзерләргә. Эчпочмак әзерләргә инде су эчәсе килә башлады. Кемдер шашлык ашый? Хәзер ул пешерү шкафында, духовом шкафе, һәм инде тиздән пешеп чыгачак, һәм без сезнең белән аны караячакбыз. Хәзер сезнең белән безнең күп вакыт түгел, пешерергә тәкъдим итәм. Башлыйбызмы? Әйе, Айгөл апа, монда язалар, ишетелми, звука нет, тавыш юк диләр. Нишләптер, менә күп кенә комментарий. Анда синең барысы да тоташканмы? Әйе. Бар диләр. Бәлкем бу мин, әйе, Минеке тоташтырылган, барысы да бар. Тавыш бар. Кемдер миңа монда яза, тавыш бар. Ну, монда күп кенә комментарийлар, менә появился, ишетелә диләр. Бик шәп. Әйдә, тагын бер кат сәламлә инде барысында. Яңадан барыгызга да сәлам. Сезне һәрберегезне күрергә бик шатмын. Мин сезне сизәм, тоям. Бүген көне буе Сәләт мөхитендә шундый рәхәт. Һәм инде менә төшке аш килеп җитте. Без бүген эчпочмаклар пешерәчәкбез. Татар халкының милли ризыкларына килгәндә, аларның күбесе камыр, бәрәңге һәм иттән тора. Менә шуларның бер вариациясе ул эчпочмак. Бүген пешереп карыйбыз. Безнең вакыт артык күп түгел, шуңа күрә башларга тәкъдим итәм. Башлыйбызмы? Айгөл апа, башла. Монда как бы син башлыйсың, мин бары тик карыйм, күзәтәм. Безнең әзерләнгән булырга тиеш эшлек. Ягъни менә биредә бүген монда ит, бәрәңге, суган һәм туз, борыч һәм приправалар. Нәрсә яратасыз? Эшлекне төрлечә эшләргә була. Әйтик анда ана итеннән кала, хәтта тавык ите дә кушарга була, фарш, туралган ит,
Үрдәк ите, каз ите кушсагыз да үзегезнең вкусовой предпочтениеңызга карап. Һәм инде без камырны әзерли башлыйбыз. Эчпочмак пешергәндә камыр төрле булырга мөмкин. Чүпрәле камыр һәм әче камыр. Менә мин күбрәк әче камыр белән яратам. Аны тиз дә ясауы рәхәт тә менә без башлыйбыз. Менә безнең каймак. Сез әзерләп куйгансыздыр дип ышанам. Кемдер минем белән бергә әзерли, кемдер язып куя. Кемнәр синең белән бергә әзерли, языгыз әле безгә комментарийга. Камыр өчен безгә кирәк каймак, безгә кирәк йомырка. Гадәттә менә эчпочмакларны кемдер кечкенә итеп пешерә, кемдер зуррак. Мин менә зуррак эчпочмак яратам. Һәм инде зуррак, әйтик 5-6 эчпочмак өчен безгә кирәк менә 2 йомырка. Каймакка килгәндә 150-200 грамм төрлечә була инде. Һәм аларны булгата башлыйбыз. Булгатабыз. Пешергәндә гадәттә кирәк яхшы кәеф, чөнки кәефтән карап тәмлеме юкмы икәнне күренәдер сезне әйткәндә. Шуңа күрә Лилиана Галимова, дөрес укыдыммы? Мин пешерәм. Айдар Насибуллов. Синең белән пешерә? Тагын менә каймак белән йомырканы булгаткач, мин тәкъдим итәм бераз гына майонез өстәргә. Әгәр дә сез өегездә ясыйсыз икән майонез, күпкә яхшырак. Мин мәсәлән үзем ясыйм. Анда горчица, йомырка, төрле вариантлар бар. Интернетта укысаңыз рецептларын, яисә әйтик кибеттән дә алып ясарга була. Аның составын тотып карап, менә шулай булгата башлыйбыз. Менә бу безнең шундый основа. Аны яхшы итеп кенә булгаткач, бераз гына туз өстибез. Тузны бирүдән алам. Туз инде гадәттә на глаз, что называется, күзгә карап, шамалап кына, чөнки каймакта да, майонезда да туз бар. Өстәдек һәм булгатуны дәвам итәбез. Мин әйтеп китәм, монда күп кенә кешеләр синең белән әзерли. Менә Лилия Валеева, мин нац ашыйм ди. Чәй белән, шоколад. Анысы да яхшы. Шоколадны гадәттә көндезге 3-кә кадәр ашарга кирәк. Ул шунда теге зарарга китми, яхшыга гына китә. 50 сәгать бар. Аннары он өсти башлыйбыз. Онга килгәндә безнең якынча 250-300 грамм төрлечә була. Иң мөһиме он иләнгән булырга тиеш. Менә минем әзерләп куелган алдан иләнгән оным бар иде. Менә шуны булгатабыз. Камырга килгәндә күп кенә кеше, дөресен генә әйткәндә, камырдан курккан никтер. Авыр булыр, килеп чыкмас, камырдан куркырга кирәк. Башта без менә вилка яисә палак белән булгата башлыйбыз, кемдер миксер белән булгатып ясый. Мин инде менә чәнечке белән булгатам, миңа шулай уңайлырак. Һәм безнең камырыбыз начинает загустевать, татарча әйткәндә, һәм менә шундый каймак формасыннан инде ул ката бара. Һәм без өстибез тагын он. Хәзер менә нәрсәсеннән куркырга кирәкми? Онны кушкач, без аннары кул белән баса башлыйбыз камырны. Камырны минем әни әйткәндәй, камырдан куркырга кирәкми. Бер нәрсәсе дә юк. Кулны чиста итеп юдык. Беләзекләрне, йөзекләрне салдык, алар сезгә кунашаларга мөмкин. Һәм кул белән булгата башлыйбыз. Менә күренәме сезгә? Барысы да күренә. Бик шәп. Ярар. Булгатабыз. Анда бәлки тагын берәр сораулар булса, мин сезгә рәхәтләнеп сорауларыгызга да җавап бирә алам пешергән вакытта. Димәк, кешеләр әйдәманнар, элемтәдә Гөләп Габдрахманова эчпочмак пешерә. Һәм инде сезнең сорауларыгыз булса, без инде күрдек, нәрсә сез хәзер ашыйсыз, билмән, бәлеш, сырник, кем нәрсә ашый. Ашларыгыз тәмле булсын, аш булсын. Гөләпгә сораулар булса, эчпочмаклар турында ничек пешерергә, бәлкем сез нәрсәдер ишетмәдегез. Карагыз, менә әзерләнеп бетер алдыннан бераз гына теге, когда еще камыр кулга прилипает, әз генә май өстибез. Кунбагыш мае яисә оливковый май, нинди май яратасыз, ниндине кулланасыз, һәм инде теге әйтик 1-2 зур калак чамасы өстибез. Һәм булгатуны дәвам итәбез. Кстати, менә кулыгызга камыр теге ябыша бит инде, менә шушы ябышканны алыр өчен ахырда кунбагыш май бераз гына өстәсәгез, тиз генә бармаклардан төшә.
Sizning Айгөл апа, сұрау бар. Әйе. Иң яраткан, ничек, десерт дип әйтегез, сладкое берәр нинди баллы нәрсә, иң яраткан нәрсә? Миңа килгәндә, беләсезме нәрсә, менә күп кеше десертларга килгәндә анда чизкейк, торт ярата, әмма минем специфик ашау режимы. Мин сөтле әйберләр ашамыйм. Шуңа күрә менә һәр кеше яраткан анда чизкейк, торт кебек әйберләр мин яратып бетмим, мин аларны ашый алмыйм. Чөнки теге не аллергия на лактоз, ничего, просто болай гына ничектер бала чактан инде яратмыйм. Шуңа күрә мин яратам, нәрсәне яратам. Кош телен бик яратам. Гади генә пешерелә дә, тәмле дә. Әгәр дә теге хрустящий итеп ясалса, шуны яратам. Әгәр дә тәмле бавырсак булса, аны яратам. Бик баллы һәм каты булмаган очракта аны да яратам, ләкин үзем әле бавырсакларны дөресен әйткәндә пешереп караган юк. Монда язалар, Айгөл апаның Инстаграмда бар хэштег «Уңган килен». Анда күп тәмле рецептлар бар. Менә кем тели Инстаграмда «Уңган килен» дигән хэштегны табып, карагыз рецептлар. Әйе, менә камырны хәзер басабыз. Всё, консистенция җитте. Он тамам, димәк, камыр ябышып бетте. Менә аны катырак итеп басырга кирәк. Чөнки әгәр дә каты итеп басмасагыз камырны, сезнең җәйгән вакытта камырыгыз тишелергә мөмкин. Шуңа күрә көчегезне жәлләмичә, чынлап бераз гына көч кирәк. Менә шулай басабыз камырны. Басабыз. Һәм инде җәерлек булсын. Теге ташка кадәр басмабыз. Это точно приходит с опытом, тәҗрибә белән килә. Никадәр күбрәк пешерәс, шул кадәр күбрәк сезнең камыр ясау сыйфатыгыз яхшыра һәм камилләшә барасыз шушы эштә. Менә минеке как будто почти җитте инде үз консистенциясына. Монда бер сорау бар, ул алга таба инде. Менә духовкада пешмаклар ничә минут пешергә тиеш? Менә беләсезме, итенә карап. Әйтик, менә хәзер бераз гына юып алырга кирәк булыр. Яисә болай гына селкеп алам. Итенә карап. Әгәр дә сезнең итегез фарш форматында икән, димәк, бу тиз генә пешә. 45-50 минут эчендә һәм сезнең духовой шкафыгызга карап инде. Әгәр дә анда сез дураклап итне саласыз икән, шул тона ите яисә ат ите анда, ул бераз гына озаграк, 1 сәгатькә якын. Шуңа күрә итенә карап. Әгәр дә тавыкныкы булса, хәтта 40 минут эчендә дә пешергә мөмкин. Менә шулай без аерып алабыз бераз гына безнең камырны. Күрсәтеп алам, менә камерага якынрак килеп. Әйе, түгәрәк форматында. Ага. Ул сезнең зурлыгыгызга карап. Әгәр дә кичкенәне яратасыз икән, кичкенә итеп, һәм аны бераз гына безнең токтада менә шулай басабыз. Әйләндерәбез, дөресен генә әйткәндә. Һәм безнең шушы кичкенә түгәрәктән biz ясыйбыз җәймә түгәрәк. Алабыз кылауны, һәм инде аны җәя башлыйбыз. Менә шулайрак җәябыз. Төрле яклап ул түгәрәк форматында булырга мөмкин. Әгәр дә сезнең камырыгыз прилипает, ябыша икән сезнең токтагызга, аны өстәбез. Менә шулай төрле яклап җәябыз. Аның калынлыгы ярты 3-4 мм булырга мөмкин. Аннан да тагын да калынрак эшләмәгез, чөнки алай тәмсез була. Менә шулай ясыйбыз. Җәйдек. Әйбәт кенә баскач безнең җәелми. Менә безнең шулай килеп чыкты түгәрәк. Камырыгызга карап, һәм эшлегезгә карап, менә шундый түгәрәкләр җыя башлыйбыз. Һәм инде тиздән без алардан менә пешмаклар ясаячакбыз. Курыкмагыз аны басырга, рәхәтләнеп көчегезне жәлләмәгез, шулай басып менә түгәрәктә әйләндереп, чөнки әгәр дә яхшы итеп басмасагыз, тагын бер тапкыр өстен ул тишелә. Инде тишелгән пешмактан сулары да ага, тәмсез була. Хәтта янырга да мөмкин. Шуңа күрә безнең пешмаклар анда булмастыр дип уйлыйм. Түгәрәкнең зурлыгы үзегезнең яраткан формасына карап, кемдер кичкенәне ярата, кемдер улырак. Мин улыракны яратам. Шуңа өстә шулпада эшләсәгез, аннары шулпа белән рәхәтләнеп основной блюдо шикелле ашый аласыз. Менә шулай. Айгөл апа, сорау бар. Адресыңны бирә аласыңмы, ничек кунакка килергә? Минем адрес Сәләт йорты һәрвакыт. Адрес Сәләт йорты, Островская урамы 23.
Benim 3 yurt var. Мен Казанда яши торган йорт, Сәләт йорты һәм әти-әниләрнең йорты. Менә шулай. Дөресен әйткәндә, безнең минем Инстаграмда бар хэштег «Уңган килен» дип атала. Аны күп кеше куллана хәзерге вакытта. Һәм шушы хэштег аша үтеп, анда төрле рецептлар таба аласыз. Язылыгыз миңа һәм билгеләгез менә үзегезнең пешергән эшпошмакларыгызны, Сәләт Official'ны һәм мине билгеләгез, һәм мин сезне репост ясаячакмын сезнең пешергән эшпошмакларыгызны. Менә өченчесе булды. Тагын бер 2-не яисә 3-не ясап алырбыз дип уйлыйм. Шулай аны әйләндерәбез. Түгәрәк ясыйбыз. Тагын сорауларыгыз бардыр, бәлки сәләткә кагылышлы, пешерүгә генә түгел, төрле сораулар бирә аласыз. Монда сорыйлар эшпошмакка кагылышлы ничек аларга әздер микән, юк микән? Кайчан? Тагын иткә өстәп бәрәңгесе дә бар бит, әйме? Менә хәзерге вакытта әгәр дә сезнең узган күз алынган бәрәңге булса, ул инде картырак бәрәңге санала. Шуңа күрә ул озаграк пешә. Менә яңа баштан алынган бәрәңге, әйтик, җәй башында алынган, әйме? Ул инде бик тиз пешә. Шуңа күрә бәрәңгесенә дә карагыз. Хәтта шундый моментларда булырга мөмкин, әйтик, ите пешкән, бәрәңгесе юк. Шуңа күрә карагыз, ашап карагыз. Безнең бит эшпошмак ахырына кадәр ябылмый, анда кичкенә генә тишекләр кала. Һәм мин сезгә күрсәтәм теге партиясын. Һәм шушы тишекләрдән әкрен генә алып, итен һәм бәрәңгесен кабып карый аласыз. Һәм инде пешкәнме, юкмы икәнлеге анда күренәчәк. Духовкагызны артык теге кызуга куймагыз, чөнки янырга мөмкин. Сезнең камырыгыздан карап та, әгәр дә нечкә камыр булса, ул да хәтта янырга мөмкин. Менә 5-нчесе һәм 6-нчысын ясап куябыз да тәмамлыйбыз шуның белән. Так. Шуннан да берәр нинди сораулар булса, Айгөл апага Сәләткә кагылышлы сораулар, Инстаграмга уңган килен хэштегын кагыл. Белмим, языгыз. Монда күп кенә аланнар, шундый аланнар перекличкасы бара инде. Гайрат топ дип бер 1000 тапкыр язган Гүзәл. Без аны күрәбез. Рәхмәт. Мин үзем Раушан аланында булдым, сәлкеш буларак. Аннары инде менә Сәләттә вакытны күбрәк үткәрә башлагач, һәрбер аланда булдым. Һәрбер алан чынлап та бер дөнья. Шуңа күрә сәлкешләрне мин аңлыйм. Үзләренең аланнары өчен җан ата, үзләренең аланнары менә алар өчен аерым дөнья. Безнең түгәрәкләр әзер, менә шундый матур гына. Кайбер кеше глазомер, если не очень сильно работает, әйме, тәлинкәне алып, әйтик, менә безнең бар кечкенә тәлинкә, һәм түгәрәккә куеп, пычак белән кисеп ала. Это для особенных перфекционистов. Мин алай эшләмим. Менә шулай. Безнең түгәрәкләр әзер. Сез рөхсәт итсәгез, мин теге партияны карап алам. Нинди состояниедә икән алар. Әйдә без дә карыйбыз, рәхәтләнеп. Менә алар пешә. Так, хәзер мин сезгә күрсәтәм. Алар пешә, тиздән без аларга бульон салачакбыз. Менә. Күренеп алды. Узакка ачмам, чөнки чтобы равномерно пеште. Так, безнең барысы да әзер. Хәзер без салабыз шушы түгәрәкләр эченә эшлекне. Мин аны гадәттә калак белән салам. Кемдер, белмим, анда кәсә алып сала эченә, кем нәрсә. Менә шулайрак итеп формалаштырабыз. Эшлек буш та булмасын, күп тә булмасын. Аны ябырлык булсын, һәм инде ашарлык булсын. Шуңа күрә это тоже приходит с опытом. Ну, гадәттә 1-2-3 зур кашык салабыз. Һәм кулыгыз юеш булмасын. Аны унга манчып алырга мөмкин. Һәм менә хәзер менә шулай итеп без эшпошмакларны яба башлыйбыз. Бер ягыннан чеметәбез, яптык. Аннары икенче ягының уртасыннан алабыз да 2 ягын ябабыз. Менә шулайрак итеп. Әгәр дә сез бик еш камыр белән эшләмисез һәм сезнең камыр әйтик тишелә башлый, сез бер дә борчылмагыз. Это нормально. Шулай итеп сез өйрәнә башлыйсыз. Шуңа күрә
Менә безнең тишелмәде. Нормально итеп кенә уртасында бер шулай тишеп калдырабыз. Аның эченә без әле бульон салачакбыз. Ахыргы Айгөл апа, менә кызык сорау. Монда бит инде итле эшпошмак. Монда безнең веганнар бар икән. Менә берәр инде бар рецепт веганский, вегетарианский эшпошмак өчен. Бар, кемдер гөмбә белән эшли, төрле гөмбә бар, хәтта шампиньон белән дә эшләп була. Таежный гөмбәләр, алар как это, нормальная составляющая замены мяса. Мин белән кешеләр бәрәңге белән генә дә эшли. Ул менә теге бәрәңге бәлеше кебегрәк килеп чыга, шуңа күрә надо экспериментировать. Вообще, минем сезгә шундый киңәш, рецептлар әлбәттә ул кирәк, ләкин үзегез ничек тоясыз, ул сездән дә тора. То есть не всегда, если даже вы ровно по рецепту будете делать, получится 100% так. Безнең эшпошмак әзер. Без аны яптык, өч яктан, һәм менә шулай бөгеп чыктык. Менә шундый эшпошмаклар. Мин әзерләдем безнең духовка пешкән арада тактаны һәм аның өстенә куеп торам безнең эшпошмакларны. Сездән духовкага җибәрәчәкбез аларны. Хава яза бик сыйфатлы эфир. Кадр. Хава Projects әйтә бик сыйфатлы эфир, бик яхшы картинка. Чыннан да рәхмәт. Килешәм, бик зур рәхмәт. Хава Projects битләренә. Зур респект. Ничек сезгә эфир? Кәлкешләр әйдә моннар языгыз. Ничек менә картинка, тавыш, барысы да ишетеләме? Минемчә бик шәп эфир. Дәвам итәбез, икенче эшпошмакны эшлибез, шулай яба башлыйбыз. Шуны да әйтергә кирәк, сез менә бәрәңге белән итне әзерләгән вакытта, әйме, суын саркытыгыз. Ягъни сулы булса, ул аннары сезнең духовкада агып чыгарга мөмкин. Бәрәңгене тураган вакытта, итне кушканда, аннан бит су агырга мөмкин. Шуңа күрә шушы суларны саркып чыгыгыз. Һәм эшпошмакларны әйбәт итеп бөгегез. Яме менә бөгелми калмасын, чөнки ул ачылырга мөмкин. Тоже жәлләмәгез, но не до потерь пульса. Менә шулай ябып чыкты. Шаурма ясаган бармы синең? Әйе, шаурма ясаган бар. Гадәттә аны тавык белән эшлибез, ләкин менә шаурмада бит кисәкләп, тураклап эшләнелә ит, әйме? Мин аны бар бит наггетслар форматта ясарга яратам. Ягъни тавыкны отбиваем, ну так практически отбивную из курицы, һәм инде аны в панировке, аны яисә сухарикларда, яисә йомырка белән каймакта, йомырка белән майонезда кыздырып алабыз да, һәм инде үзегез яраткан яшелчәләр өстибез. Лавашын мин тәкъдим итәм әзерләнгәнен алырга, чөнки ул нечкә һәм тәмле чыксын өчен аңа бик күп вакыт сарыф итәргә кирәк. Инде әгәр дә ул әзер бар, аның бер нәрсәсе дә юк, аны алып эшләргә. Менә шул безнең өченче эшпошмак китте. Пешерүчеләр, языгыз әле, сезнең килеп чыгамы сез? Ничегрәк, нинди стадияда, нәрсә эшләйсез? Шуннан да кем параллель рәвештә эшпошмак пешерә безнең белән, Айгөл апа белән бергә языгыз әле, ничек буламы, килеп чыгамы? Килеп чыкмыймы, сораулар бәлкем бардыр. Языгыз. Минем шундай тагын бер теләк бар, якын арада шулай туры эфир форматында бәлеш пешерергә. Кем кушылыр иде шушы эфирга, кызык булыр иде. Бәлеш. Әйе, чөнки бәлешне күп кеше курка, аның куркырлык әйбере юк. Тоже гади генә эшләнелә, ләкин вакыт күбрәк кирәк. Әгәр дә бәлеш пешерергә уйлыйсыз икән, минимум 2 сәгать ярым яисә 3 сәгать вакыт әзерләп куегыз. Чөнки ул үзе дә бик узак пешә, 2 сәгатькә ярым. Һәм аны әзерләү дә кыен түгел, ләкин бәрәңгесен турау бу бит инде шуңа күрә татарның фастфуды да бик тиз килеп чыкмады, чөнки безнең күп ризыклар камырлы һәм алар озаграк әзерләнә. Нужна предварительная долгая подготовка. Поэтому Әйе, күп кеше курка бәлешне әзерләргә, ләкин күп кеше аны ярата. Менә монда Надира абый Курамшин яза, мин инде ашыйм ди. Надира абый аш булсын. Аш булсын. Кемнәр ашый хәзер? Хәзер төшкә аш вакыты. Кемнәр инде пешерде ризыкларын. Аш булсын.
Надир абый нәрсе ашыйсың, пишмакмы? Яз әле, Надир абый, син нәрсә ашыйсың һәм әгәр тагын бер кат кемнәр безгә кушылды, языгыз. Хәзер төшке аш, сез нәрсә ашыйсыз? Беләсезме нәрсә, Надир абыйга дигәндә искә төште. Без Надир абый белән бер тапкыр барган идек ТНВ каналына. Кем белми, Надир абый Олимп проекты җитәкчесе, әйме? Һәм Сәләт Раушанның быелгы директоры. Без барган идек ТНВ каналының пешерә торган программасына. Һәм инде анда пешердек шулай ук бәрәңгедән һәм иттән торган бәрәңге тәкәсен. Ул бәрәңге тәкәсе дип йөртелә, ләкин içində аның шулай ите дә бар. Ну, то есть практически тот же самый треугольник, әйме, ләкин аны ябык форматта пешерәләр һәм аңа бульон өстә булмый. Һәм инде тәме дә бераз гына башкача килеп чыга, шуңа күрә менә шул. Кем әле күрмәгән, кстати, минем Instagram битемдә ул ссылка шапки профиля висит. Менә шушы тапшыру. Гомумән, Айгөл апаның Instagramына язылыгыз, анда бар рецептлар. Һәм анда ашыйлар, кемдер бәрәңге ашый, кемдер окрошка ашый. Менә пешергәннәр язмадымы? Аларның кулларыны занят. Аларның алар хәзер синең белән параллель рәвештә пешерәләр, уңайсыздыр. Без почти төгәл эшлеген дә ясадык, комырын да почти менә 6 зур өчпочмакка сыйышлы итеп. Менә хәзер икесенә өстәп куям да, безнең өчпочмаклар практически әзер булачак. Һәм без салачакбыз бульон безнең пешкән өчпочмакларга. Так, менә алар әзер һәм хәзер без аларны бөгеп ябып куябыз. Димәк, соңгы 2-3 почмак. Монда хатлар бик күп килә. Бик күп хатлар, мин укырга өлгермим, дуслар, ләкин укырга тырышам. Айгөл апа, алтын кулларыгыз, сез молодцы, бик рәхәт карарга. Рәхмәт шундай җылы сүзләрегезгә. Сез дә шулай пешерәсез. Һәм безнең белән бергә. Кич белән шулай ук безнең тагын бер шундый рубрика булачак. Алина апа Садриева белән без кыстыбый әзерлибез. Әлегә исегезгә төшерәм. Эфирда Айгөл апа Габдрахманова һәм без әзерлибез өчпочмак. Ислам абый, син үзең пешерергә яратасыңмы? Син нәрсә әзерлисең? Мин яратам, кстати. Мин яратам. Самоизоляциядә күп кенә нәрсә пешердем. Мин әйтергә кирәк, как раз таки шаурма турында сораганнар иде. Мин шаурма теге лепешкада түгел, тарелкада шаурма ясаган идем. Бик тәмле килеп чыкты. Ислам абый, син миңа әйтсәң, вакыт буенча безнең ничегрәк? Вакыт буенча безнең ничегрәк әле? Безнең 10 минут вакыт бар. Мөмкин булса, мин тагын калган комырдан берне ясап куер идем, чөнки минем эшлек тә бераз гына калды. Тиз генә җәеп атар идем. Әйдә, рәхәтләнеп. Менә калган комырдан Эфирдан соң безнең булачак тагын бер шундый очрашу мастер-класс файдалы эко-гадәтләр темасына. Монда кемдер веган дип язган иде, вегетарианецлар, эко-гадәтләр минемчә бик кызык булачак. Мин тагын бер кат әйтеп китәм, безнең 12 сәгать эфир. Шуңа күрә безнең белән булыгыз, әле күп кенә сюрпризлар, күп кенә чаралар. Әле бит Айгөл апа без белән һәм Икра белән очрашабыз, дөрес бит? Форумнар турында сөйләшәбез, чөнки сораулар бик күп, алар буламы, юкмы быелны җәй көне. Менә сәгать 16 сәгать 15 минутта безнең булачак туры эфир. Айгөл апа, Игорь абый Смирнов сезгә сөйләрләр. Һәм менә шундый сорау да турырга мөмкин, әгәр дә сез эшлеген күбрәк ясасагыз, әйтик, ни эшләргә аның белән аны булырга, аны пешереп атырга мөмкин. Әгәр дә сезнең бар менә горшочки, әйме, аның иченә тутырасыз да, бераз гына май һәм су өстәп куеп, менә дигән сезгә тагын бер блюдо. Яисә можно сделать ленивый бәлеш калган әйбердән. Ягъни шулай ук әче комырны ясыйбыз, но в жидком виде.
оставляем и просто заливаем. Менә шушы эшлекне шушы камыр белән заливаем һәм духовкага 40 минутка тыгабыз һәм тагын бер блюдо килеп чыгарга мөмкин. Шуңа күрә бер нәрсәне дә ташламагыз, бөтен нәрсәне дә эшләп бетереп була. Камырыгыз калса, шулай ук морозилкага алып куеп, күпкә түгел, әйтик 1-2 көнгә, аннары тагын яңадан берәр камыр әйберен пешереп була. Менә безнең пешмаклар әзер. Мин аларны сезгә күрсәтәм. Менә күрәсезме? Biz карыйбыз, скрин ясыйбыз. Менә шундый пешмаклар. Хәзер менә пешә торганнарына мин бульон өстәп куям. Сәгать күпме икәнен әйтсәң, исламабы мин аңлар идем, ул безнең пешкәнме, юкмы. Чөнки мин Сәгать 13 сәгать 32 минут. Нәкъ менә димәк 45 минут элек мин аны укыткан идем духовкада. Хәзер алып инде аңа бульон куям. Так, иң тәмле момент. Димәк, анысын алып куям. Так, ташлап. Менә беренче партиясын мин бик ашыккан идем. Эфир алдыннан эшләп куярга, шуңа күрә бераз гына алар агып киттеләр. Минем әзерләнгән бульон бар. Менә шушы ковшыкта бульон, тавык бульоны, гади тавык бульоны сез салырга мөмкин беләсез нәрсә? Май, ягъни сливочный майны можно чуть-чуть растопить, аны бераз гына җылытып алып, аны куясыз. Ләкин мин майлы әйберләрне яратмыйм, шуңа күрә бу более такой лайтовый вариант һәм тәмле дә. Без аларны шушы эшкә бераз гына куеп алабыз. Бульонны күп. Әйе, кызганыч хәзер без күрмибез, ләкин ну, мин аңладым мәсәлән барысын да. Әйе. Күп итеп аны салмагыз, чөнки ул агып чыгарга мөмкин. Мин бульонны салып чыктым һәм тагын бер 5-10 минутка духовкага куеп алам. Әйе, бүген сала 6 минут ышанып калабыз без теге финальный результатны күрербез дип. Беләсезме, безнең менә духовкага пешергәндә лучше постелить на пергаментную бумагу, пергамент кагазына куйгыз. Әгәр дә булай гына сез табакка куясыз икән, табага куясыз икән, ул янырга мөмкин. Шуңа күрә хәзер шундый җайлы. Кемдер бит ярата шундый янган, әзгенә янган пешмакны. Әйе, ул да булырга мөмкин, но теге это дело вкуса, да, что называется, шулай. Монда сорау бар, менә Айгөл апа, иң беренче булып син нәрсә пешердең вообще? Самое первое блюдо дип монда. Мин хәтерлим аны. Мин аны пешердем беренче класста укыганда, миңа 7 яшь иде. Әти-әниләр өйдә юк иде, апалар да беркем дә юк иде. Мин үзем генә калган вакытта мәктәптән кайткач, әти-әнине сөендерергә булдым. Һәм әнинең рецептлар китабын алып, мин анда иң гади рецепт эзли башладым һәм таптым. Ул кекс иде. Гади гына кекс. Мин аны дөрес итеп пешермәдем. Анда соданы, чүпрәне, соданы оныттым. Һәм ул кабармады. Менә шундый калынлыкта гына килеп чыкты, ләкин тәмле булды. Дөресен генә әйткәндә, миңа шулай сизеләме, юкмы? Әти-әниләр килгәч, мин шушы кексны аларга ашаттым. Үзем шундый дулкынлана идем, һәм алар бик тәмле килеп чыкты дип әйттеләр. Белмим, мине сөендерер өчен генә шулай әйттеләрме, юкмы? Менә шуннан ул кексны мин бик узак пешердем. Һәр вакыт пешерә идем. Миңа әни күрә инде. Ой, кызым, тәмле тагын пешерә әле дип мине сөендерә иде. Һәм мин пешерәм дә пешерәм. Аннары инде пешерүдән ардым. Шушы кекслар. Башка балаларның әти-әниләре киткәч, алар анда компьютер уйный, музыка тыңлый, ә син кухняга чыгып кекс пешергәнсең. Әйе, шулай да килеп чыкты. Бик матур фартук диләр монда. Рәхмәт. Без көтәбез, тиздән әзер булачак. Әйдәгез шулай, менә без сезнең белән тиздән күрешәчәкбез туры эфирда. Мин сезгә сөйләячәкмен безнең аланнар турында һәм шунда пешкән пешмакны алып килеп сезгә күрсәтәчәкмен. Ничек пешеп чыкты, ничек булды һәм бәлки Игорь абый татып карап тәме турында да сезгә хәбәр итәчәк. Рәхмәт. Шуннан да без сәгать
16 сағат 15 минутта Айгөл апа белән күрешәбез һәм Айгөл апа безгә нәтиҗәне күрсәтә. Без көтәбез ул мизгелне. Язылыгыз Инстаграмга, анда рецептлар бар. Гач Гуля, кемдер белми ничек язырга, языгыз әле кем белә. Ничек язарга? Гач Гуля. GAJGULJA. Менә шундый хәрефләр. Нишләп Гач Гуля? Нәрсәне аңлатам? Бик кызык сорау. Мин беренче классларда укыганда, 2нче, 3нче, 5нче классларда укыган идем немец телен, алман телен. Һәм анда Айгүл нәкъ менә AJGUL дип языла. Һәм менә инде аннары 6нчы сыйныфка күчкәч, интернет барлыкка килде һәм мин беренче почтамны ясадым Mail.ru-да. Һәм ул менә G Габдрахманованы аңлата инде минемчә, шулай иде. Айгүл, ләкин Айгүл түгел, Айгүля. Менә Айгүля немецчә укысаң шулай килеп чыга. Һәм менә шулай калды да инде. Димәк, язылыгыз Айгөл апага, кемнәр таба алмаса, уңган килен хэштег аша минемчә шулай таба ала. Рәхмәт сиңа, Айгөл апа. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Димәк, күрешәбез 16 сәгать 15 минутта Айгөл апа белән Игорь абый Смирнов, Айгөл апа Габдрахманова, сәләтле җәй 2020 аланнар һәм форумнар турында без сөйләшәбез. Сәгать 4 сәгать 15 минутта, шуңа күрә булыгыз. Һәм инде иң мөһиме менә без нәтиҗәне күрәчәкбез. Менә бу эш пишмакларны. Һәм инде менә хәзер мин карыйм YouTube'та бик күп комментарийлар, һәм инде безнең анда 197 лайк. Кемнәр әле YouTube'та лайк куймады, куйыгыз әле. Әйдәгез 200 булсын, матур сан булсын әле. 200 лайк. Кемнәр әле лайклар куйырга өлгермәде YouTube'та, кемнәр безне карый, лайклар куйыгыз. Кемнәр безне ВКонтактеда, Инстаграмда карый, шулай куйыгыз лайк. Көтәбез. Һәм инде сәләт җыены онлайн. Без дәвам итәбез. Исегезгә төшерәм, бүген без 12 сәгать. Күзгә алдыгызга китегез. 12 сәгать туры эфирда. Иртәнге сәгать 9-дан без инде монда, шундый безнең сәләт йортында студия барлыкка килде. Сезнең белән аралашабыз, очрашулар, мастер-класслар, бик күп кызыклы нәрсә. Шуңа күрә безнең белән булыгыз. Безнең бар официаль хэштег сәләт онлайн бергә языла. Латиница, инглиз хәрефләре белән сәләт онлайн. Кемнәр безне сторисларга куя, менә шул хэштег белән кулланыгыз һәм тиздән инде файдалы гадәтләр дигән шундый очрашу, мастер-класс булачак. Һәм бу студияда тагын бер яңа алып баручы. Менә Тахир абый белән сез таныш, мин монда, Амир абый Садыйков шулай монда булачак. Сез аны күрерсез, ишетерсез. Һәм инде гадәтләр, файдалы гадәтләр дигән мастер-класс уза. Рәхмәт сезгә лайклар өчен. 197 лайк иде, хәзер 230 лайк. Афәрин сезгә. Димәк, берничә минут һәм инде безнең булачак мастер-класс файдалы гадәтләр.
Яша җирдә йөрәк тибешенә тоя. Сәлам, сәләтләр, кайфләрегез ничек? Тиздән безнең файдалы эко-гадәтләр мастер-классы башланачак. Мы начинаем совсем скоро наш мастер-класс «Полезные эко-привычки», поэтому присоединяйтесь, уже можете готовить свои вопросы, писать в чат, уже спрашивать, а что это такое, что мы будем сегодня изучать, потому что самое время узнать кое-что полезное для себя. Раз уж мы сегодня как на форуме, нужно представить себя, что мы только что пообедали, да, только что прошел обед, вы прилегли в тенечке в ожидании мастер-класса, вы около шатра, ждете, прямо сейчас к нам присоединится Ника Симак, мы с ней побеседуем, зададим ей вопросы, которые вы, кстати, можете писать в чате, пишите в чате, обязательно будем общаться. Йоу-йоу-йоу, общение. Я буду стараться разбавлять своими разговорами нашу беседу. Буду глазом народа, буду задавать ваши вопросы, буду задавать какие-то свои вопросы, будем узнавать популярные ответы на популярные вопросы. Я сейчас зачитаю вкратце, о чем мы будем беседовать с Никой. Совсем скоро она присоединится к нам. И скажу несколько вопросов, чтобы сделать небольшую затравочку. Почему нам стоит всем задуматься об экологии? Мы же на себе не ощущаем каких-то изменений. Будем об этом сегодня говорить. Бумажный пакет – это альтернатива пластику или нет? Как привить родным и близким эко-привычки, если они не поддерживают? Если вы все-таки начали, да, вы живете с кем-то, с родителями, с родными, со знакомыми, с близкими, просто с друзьями вы живете и не знаете, как привить им эту привычку, да, чтобы вместе объединиться с теми, с кем вы проживаете. Мы дадим пару полезных советов с Никой. Итак, мы ждем Нику в эфире, совсем скоро она к нам присоединится. Повторяю, пишите свои вопросы в чат. Экология, класс. Гайрат топ пишут, много отправляют приветов. Круто, круто, что у вас проходит общение. А если у вас есть вопросы, вы очень хотите сильно его задать, то дублируйте несколько раз, чтобы мы могли его заметить, чтобы он не пронесся мимо нас среди приветов Аланам и другим сообщений. Так, Гайрат топ, очень много Гайрата, да? Я понимаю, что Гайрат здесь. Остальные Аланы, кто здесь, пишите тоже в комментариях. Итак, все. Мы принимаем Нику. Дуслар Коршаловыз, Ника Симак. Привет. Блогер экологично Казань Харакаты волонтеров, второе дыхание проекта Хамшулук исемдәге Хайрия фонда Digital Marketologist. Привет, салям. Привет. Итак, давай еще раз вкратце поговорим про тему, которая сегодня нас ожидает, о чем мы будем говорить, что у нас сегодня на повестке. Сегодня... Меня хорошо слышно, да? Да. Итак, сегодня я хотела бы поговорить про то, чем я занимаюсь, а именно я эко-блогер и эко-спикер. То есть о чем я рассказываю людям и как с помощью того, что я делаю, люди становятся лучше. И, собственно, надеюсь очень, что вдохновлю сегодня людей на что-нибудь полезное и хорошее. Супер, это отлично. С чего мы начнем? Есть ли у нас какой-то план, который бы ты хотела придерживаться? Да, сегодня для начала я расскажу, что такое вообще экология с точки зрения науки, с точки зрения того, что происходит в мире. Что еще? Потом я поговорю про масс-маркет немножечко, затрону свою собственную историю, как я пришла к осознанию, с какой проблемой я столкнулась и когда моя жизнь изменилась на до и после. Потом поделюсь тем, собственно, что вы можете сегодня принести в свою жизнь, чтобы стать немножечко экологичнее. И вот так вот, надеюсь, что классно, весело проведем время. Используем для планеты, конечно. То есть, как я понимаю, как на любых мастер-классах, нам сначала придется достать тетрадочки, взять ручки и немного пописать, правильно? Не обязательно, на самом деле. Самое главное просто слушать, вникать и представлять себе все, что я говорю. Окей, супер. Итак, у нас краткий экскурс в мир экологии. С чего нужно начать, с какими понятиями нам нужно быть знакомыми, чтобы понимать, о чем дальше мы будем говорить. Я начну с того, что экология, как наука, это наука о взаимодействии живых существ с окружающей средой.
Тут, то есть, прямее не скажешь, вот так оно и есть, да. И если мы касаемся экологичного образа жизни, который, ну, о котором я, собственно, и рассказываю сегодня, это взаимодействие нас, как людей, с миром, в котором мы живем. И, если честно, экологическая ситуация в мире сейчас не очень. Я думаю, многие уже хотя бы подозревают об этом. Если есть более продвинутые, то люди наверняка знают и о проблемах глобального потепления, и о загрязнениях воздуха, воды и так далее. Проблем на самом деле много, но я все-таки педагог. Да, кстати, интересный факт, я педагог, и поэтому я обычно подхожу с такой точки зрения, что давайте мы с вами лучше потихонечку, понемножечку будем это все осознавать, и потом уже придем к каким-то большим результатам. То есть, как это произошло со мной, я была адским шопоголиком, я работала стилистом, и просто однажды я решила переезжать. Я столкнулась с тем, что у меня очень много вещей, я не могу просто физически их как-то упаковать, перевести, то есть мне прям отдельную огромную машину нужно было для этого заказывать. И я поняла, что что-то не так в этом всем, потому что это распространенная, кстати, проблема. То есть людям нечего надеть не потому, что им нечего надеть, а потому что мы бездумно покупаем. И то же самое делала я. Я бездумно покупала, копила это все у себя. И к чему я пришла? К тому, что я не знаю, что с этим делать. Я не знаю, как так вообще получилось. И в конце концов моя жизнь изменилась на до и после, потому что тогда я начала искать способ, как мне утилизировать одежду, которая уже непригодна. Может быть, как мне от нее избавиться так, чтобы я, например, еще кому-то помогла, может, отдать на благотворительность, перепродать. Кстати, может быть, да, можно я буду иногда вставлять какие-то свои вопросы? Можно, я думаю, сразу попутно рассказывать на твоем примере, как и куда ты распределила свою одежду, потому что иногда мы все, кажется, можем оказаться в такой ситуации, что ты сидишь однажды на горе своих вещей, непонятно откуда они взялись, непонятно куда их девать, что с этим делать совсем. Вроде все шкафы уже заняты, балкон тоже уже наполнен, и куда-то нужно девать, об этом нужно читать, да. Не всем охота об этом узнавать, а вот сейчас есть уникальная возможность прямо куда все это можно отнести, может быть. Куда ты конкретно обратилась, что в первую очередь сделала? Так получилось, что та организация, которая, например, на территории Казани, вообще РТ и, в принципе, на территории всей России сейчас занимается тем, что дарит вторую жизнь вещам, я в ней сейчас работаю непосредственно. И вот это вот самое второе дыхание, которое у меня вот внизу так было указано, да, это проект, который включает в себя благотворительный фонд и благотворительные магазины. То есть вы приносите свои ненужные вещи в любом состоянии, будь то хорошее состояние, то есть эти вещи пойдут на благотворительность, будь то плохое состояние, они пойдут на переработку. И то есть второе дыхание — это вот такая палочка-выручалочка для тех, кто не знает, что делать со своими ненужными вещами. Но это мы касаемся именно одежды. Вот. Если мы вернемся немножечко назад вот к ситуации, когда я рассказывала, что вот да, я столкнулась с тем, что у меня тут огромный монстр из моих вещей, я не знаю, что с ним делать. Что я тогда решила, собственно, сделать? Все не получилось так, что я раз осознала проблему, два, я ее решила. Нет, к сожалению, это длилось неделями. Когда не бывает. Просто когда ты такой обнаружил проблему, на следующий день устранил ее и начал жить нормально. Все столкнулись с какими-то трудностями, да? Да, к тому же это было где-то пару лет назад. Сейчас намного больше у нас каких-то экологических решений, экологических организаций, которые помогут вам утилизировать одежду, не одежду тоже, то есть помогут что-то пристроить. Если у вас есть ненужные вещи, у нас есть много путей решения этих проблем, куда их пристроить, что с ними делать дальше. Самое главное, как сделать это экологично, а не вынести их на мусорку. Кстати, про мусорку. Отличный переход. Подогрела. Как ты думаешь, сколько в среднем ежегодно мусора россияне относят на мусор? То есть сколько скапливается на полигонах и свалках? Вот в тоннах, в килограммах? Общее количество.
Да, общее. Как ты думаешь? Сейчас очень сложно, сейчас как будто бы я Ну, сейчас должен ответить на ну, легкий школьный вопрос и пальцем могу в его небо. провалить. Я готовился и смотрел какой-то документальный фильм. Там было сказано, что это для населения Европы, конечно, не для России, что на каждого человека до 500 килограмм мусора, что ли, приходится в год. Но ты представляешь, маленькая Европа, в которой есть сортировка мусора, в которой на самом деле народ действительно в квартирах прям держит по несколько баков, у них есть все условия для того, чтобы его сортировать. А что в России? Полигоны и свалки у нас — это очень больная тема. Как ты думаешь, сколько условно? Любая цифра. Общее количество, да? Общая, да. Любая цифра. Миллионы, триллионов. Можно я так просто скажу? Вот я не Ладно, все не так плохо. Все не так плохо. До триллионов мы не дошли. Это около 200 миллиардов тонн мусора. Но страна у нас большая, великая, и поэтому и мусор мы копим на свалках и полигонах с размашкой. Ну, что поделать. Но на самом деле, когда я говорю об этом, я думаю, многие не представляют себе, что такое 200 миллионов тонн. То есть, ну, много. Ну, много, ладно, хорошо, окей, много. Поэтому я сказала, записывать, может быть, не нужно, но надо попробовать представить. То есть это действительно очень много, и если это количество мусора будет продолжать расти, однажды оно просто выселит нас из дома, не знаю, из страны, из планеты и так далее. Это же очень сложно представить. Может быть, нужно быть на что-то подписанным, например, в Инстаграме, чтобы каждый день как-то это маячило у тебя перед жизнью, чтобы тебе говорили, смотри, что может произойти. Есть ли какие-то популярные прям аккаунты, может быть, в Инстаграме, или популярные YouTube-блогеры? На тебя, может быть, стоит, конечно же, подписаться в Инстаграме, чтобы узнавать новости. Периодически, да, я у себя что-то такое рассказываю. У нас есть очень классная блогерша Кира WeGo, она называется в Инстаграме, ее зовут Кира Камалова. Я думаю, что многие, кто уже сталкивался с темой экологии, обязательно о ней слышали. То есть она именно с научной точки зрения рассматривает каждую проблему, ее очень интересно читать, поэтому. Вот. Чуть позже я еще расскажу про приложения, вообще сервисы, и также дам некоторые ссылочки, где можно чему-то научиться, вдохновиться на экологичный образ жизни, о чем-то почитать. Но я хочу это оставить наконец, чтобы Супер. все подарки в конце. Окей. Итак, вот такая вот у нас большая циферка получилась со свалками, да. Как я сказала, я пришла к осознанию через проблему перепотребления одежды. И вот, чтобы ты понимал, около 7% из всех вот этих вот миллионов тонн – это одежда, то есть ее просто выбрасывают. Естественно, одежда не имеет какого-то естественного разложения, ровно как пластик. Пластик – это уже прям такое триггерованное слово, которое мы слышим отовсюду и постоянно, что пластик – зло. Пластик на самом деле не зло. Зло – то, как мы потребляем. И то есть вот здесь мы упираемся в эту главную проблему. Как спасти планету, как приостановить вот это вот перепотребление. Перестать потреблять, либо делать это осознанно. То есть где-то там в утопическом мире, в идеальном, я бы сказала, давайте мы все переедем жить в пещеры, не будем потреблять природных ресурсов, и все, и наша планета быстро восстановится. Ситуация с изоляцией, кстати, показала, что планета сама по себе очень быстро восстанавливается без нашего участия. Но это же не наша реальность. Наша реальность, она вот такая. Мы живем в неэкологичном мире. Ну, к сожалению, так или иначе. Но, тем не менее, если мы хорошо понимаем обстоятельства, нам легче с ними работать. Если мы понимаем, вот в таком мире мы живем, у нас есть масс-маркет, это сегмент рынка, который ориентирован на широкие слои общества. То есть масс-маркет – это как текстиль, так и продукты. То есть если продукты, ну, питание, не знаю, всего чего угодно, это вот Ашаны наши известные, да, то есть большие магазины, которые предлагают нам огромное количество продуктов, а следовательно, мы производим много мусора. Также и магазины одежды масс-маркет – это H&M, Bershka, Zara и все вот эти магазины, которые мы прекрасно знаем. Их становится все больше и больше. И если мы говорим на примере магазинов одежды, как обычно мы совершаем покупки в масс-маркете? Одежда очень доступная, одежда очень дешевая.
Мы все ее можем себе прекрасно позволить, то есть на любой кошелек, на любой вкус. Но вот такая вот интересная циферка для статистики. Одну одежду, ну, как сказать, одну единицу одежды мы надеваем не больше 10 раз. То есть, понятно, это немножечко по-другому работает у девочек, это немножечко по-другому работает у мальчиков. То есть девочки скорее больше подвержены этой статистике. Но факт остается фактом. Не больше 10 раз. Вот вы только подумайте. 10 раз. Можно я тоже врываюсь вновь со своими вопросами? Сразу же, вот как с тренировками, с чего начать? Первые 3 шага буквально к тому, чтобы прийти к этой осознанности, к этому потреблению, отказаться от новых покупок. Первые 3 простых легких шага, с которых просто нужно начать. Не требует сил. Окей. Первое — осознание. Осознание того, что все, что вы делаете, все, что вы покупаете, оно имеет след. То есть если мы покупаем пачку гречки, например, гречка, она вообще безобидная, да, казалось бы, но тем не менее она продается в пакете, который, как правило, сделан из пластика, она имеет след. Если мы покупаем одежду, и, как я сказала, носим ее не больше 10 раз, куда она идет потом? Да, это мы сейчас знаем про второе дыхание, мы можем сдать на переработку. Но если человек не знает и сдает ее, он куда? На мусорку. То есть одежда не будет там разлагаться, то есть она не будет экологично утилизирована. Почему, кстати, 10 раз? Я просто небольшую так вставочку сделаю. У масс-маркета, помимо того, что он очень доступный, то есть у него есть плюсы, у него есть и минусы. То есть для того, чтобы производить огромное количество одежды, вы представляете, сколько одежды в одном только H&M магазине, а сколько этих H&M в городе, в России, в мире, и каждый из них заполнен одеждой. То есть в среднем ежегодно сейчас производится около 200 миллиардов единиц одежды для всех магазинов. Какой-то даже документальный фильм от Netflix, если я не ошибаюсь, если кто-то знает этот фильм, как раз про скандал с масс-маркетами, как они... Он не от Netflix, насколько помню я, но он называется «Реальная цена моды», и да, он очень хорошо демонстрирует вот всю эту текстильную промышленность, то, как она работает. То есть помимо того, что да, очень много одежды, тут же надо на чем-то экономить, чтобы столько производить. И то есть вот тут вот как раз вот вытекают еще 2 проблемы. Первое – это сырье. Оно очень дешевое, оно не, как сказать, оно быстро изнашивается. То есть, условно, мы купили свитер, через 2 стирки его уже носить нельзя, потому что он весь растянулся, он уже никакой. И второе – это то, что всю эту одежду шьют не станки, это делают живые люди, это люди, как правило, из стран третьего мира, то есть это Бангладеш, Индия, Китай, все что угодно, люди, которые хоть какую-то копейку пытаются принести к себе домой, ну, то есть хоть как-то заработать на жизнь. И это не просто... люди, то есть, ну, люди, это очень так абстрактно. Там трудятся дети, причем дети очень маленькие, трудятся беременные женщины. То есть есть такой вот социальный момент у масс-маркета. И вот когда мы приходим к осознанности того, что, да, вот я покупаю этот свитер, значит, я, скорее всего, все это поддерживаю, вот тогда уже покупки хочется совершать куда меньше. То есть это вот первый пунктик, с чего начать, с осознания того, как это работает, что происходит. «Реальная цена моды» — это действительно очень полезный фильм, который вот я вам порекомендую посмотреть обязательно, чтобы вот как раз-таки про всю эту сферу узнать больше. Все, класс. Сегодня, значит, нужно будет всем посмотреть, с этого нужно начать, хотя бы, чтобы войти, чтобы понять, окей, все, растянутый свитер — это классно. Надо сделать моду на все это, растянутый свитер. Да. Не столько растянутый свитер, сколько вот мы переходим ко второму пункту. Осознанность в пространстве, то есть вокруг себя. Вот сейчас идеальный момент, чтобы разобрать шкафы, перебрать вообще все вещи дома, потому что мы все дома сидим, и большинству людей сейчас там нечем себя занять, да, кто-то там страдает от скуки. Разберите вещи, потому что это естественно происходит, то, что мы дома скапливаем вещи, которые нам не нужны, или, возможно, месяц назад они были нужны, сейчас не нужны.
И вот когда мы посмотрим уже, сколько действительно у нас ненужной одежды скопилось, вот тут мы уже понимаем, что да, это были неосознанные покупки, это вещи, которые занимают место. Когда мы уже экологично от них избавились, вот она, приходит осознанность, то есть ваше помещение, оно ваше отражение, как известно, да, и, соответственно, в помещении царит осознанность, в голове царит осознанность, и поэтому вам не хочется лишние вещи тащить домой, то есть вам не хочется совершать этих бездумных поступков. Поэтому вот это вот осознание в пространстве, оно тоже очень хорошо работает. Вот. И это точно то, что можно попробовать вот прямо сегодня, прямо сейчас, разобрать шкафы, разобрать полки, разобрать книги, в конце концов, потому что, знаете, советская такая установка, что нам надо копить библиотеку. Нам не надо копить библиотеку, у нас есть цифровые ресурсы, это бабушки, дедушки у нас копили, нам этого копить не надо. А что делать людям, которым просто приятна сама книга, держать книгу, и они такие, хочу еще иметь физический носитель, что делать? Ну вот смотри, условно, ладно, окей, ты купил эту книгу, ты получил от нее удовольствие, она классная, она вот физически, ты ее, не знаю, ощутил, потрогал, полистал, она классная, вот ты ее прочитал, что дальше с ней будет? Ты можешь поставить ее на полку, и она не будет функционировать, то есть она была создана для того, чтобы нести знания, но больше она знаний никому не принесет, если она будет и дальше жить на полке. Все, я понял. Да. Нужно оставить всего... Я сам ответ на свой вопрос, кажется, понял. Ага. Нужно иметь всего несколько книг, к которым ты будешь иногда возвращаться. Всегда есть книги, к которым ты возвращаешься в любом случае. Да. Выбрать для себя штучек 5, к которым точно ты будешь возвращаться периодически, читать отдельные главы и так далее. А остальные уже можно все принять... Да, просто даже если книга условно классная, и она тебе очень понравилась, но ты понимаешь, что ты к ней, скорее всего, не вернешься, и ей можно подарить вторую жизнь. То есть это какие-то полки с буккроссингом, в кофейне можно приносить книги, потому что многие кофейни прям держат полочки, куда ты можешь поставить книги, возможно, даже получить за это что-нибудь в подарок, напиток, вкусняшку. То есть и ты сделал приятно и себе, и планете, и как-то осознанно подошел к вопросу того, что ты вообще держишь дома. Ну и при этом ты, как ты говоришь, кайфанул от того, что у тебя была настоящая книга, а не электронный носитель. Вот. И третий пунктик, который бы я хотела добавить, вот с чего начать, когда мы уже, перебрали шкафы, мы приняли ситуацию, которая происходит в мире. Что обычно происходит? Многие люди разочаровываются, потому что, да, это действительно все происходит, это действительно все не очень красиво выглядит. И то есть, когда ты сталкиваешься с этим, и вокруг люди не поддерживают, а такое возможно, когда ты там приходишь к родителям, приходишь, не знаю, к людям, с которыми ты живешь, и говоришь, давайте сортировать мусор. А тебя люди просто не хотят поддерживать, естественно, приходит какое-то разочарование. И вот в этот момент я хочу сказать, что важно верить в свои силы. Важно верить в то, что и капля в море способна что-то менять, потому что когда-то о вот этих экологических проблемах не знал никто среди нас, а сейчас это действительно очень популярно, и классно, что это популярно. И поэтому, если изменитесь вы, изменится окружение вокруг. Если изменится окружение вокруг, то вокруг вас, там, не знаю, в рамках вашей семьи, в рамках ваших друзей, то вот эта цепная реакция, она так или иначе пойдет дальше. То есть не стоит агрессивно начинать сразу влиять на окружающих тебя людей. То есть ты пример даже. Какое-то время ты начал переходить к осознанности, и вдруг неожиданно решил, что все вокруг тоже должны резко, а они не готовы к этому, они просто жили другой жизнью, они не задумывались даже, возможно, об этом. Поэтому момент столкновения первый может быть, и людям, которые начинают, не стоит воспринимать это так, что люди вокруг тоже резко должны поменяться, жить, начать так же, как и вы, и тогда будет легче, возможно, воспринимать всю эту ситуацию. Я даже больше скажу. Обычно это крайне негативно воспринимается. То есть людей, которые там двигают за экологию очень агрессивно, за какие-то подобные идеи, людей считают фанатиками. Просто почему? Потому что люди не способны вот так вот взять и
принять эту информацию, осознать, понять, для чего нужно меняться. И это, ну, это нормально, это же наша людская природа. То есть я как педагог могу сказать, что людям надо просто создать условия. Если вас дома не поддерживают, например, с той же сортировкой мусора, ну, создайте людям условия. Попробуйте самостоятельно сортировать мусор. Я, например, так маму приучала. Сначала мне тоже покрутили пальцем у виска и сказали, что, ну, еще мусор мы дома не коллекционировали. А потом как-то все так сложилось, что вот А потом в порядке. стал так раскладывать, это у нас какой? Ага, это в этот класс. Семейный. Да, это действительно так. То есть людям не надо ничего навязывать. Если агрессивно навязывать, это вызывает только отторжение. А если создавать условия, если подавать пример, Интерес создавать какой-то, что смотри-ка, человек, который живет со мной, что-то делает по-другому. Наверное, стоит задуматься. Они начинают смотреть так, ага, он отделяет это от этого, ага, все, класс. Я тоже так же могу, наверное, скорее всего. Да, к тому же, по крайней мере, здесь, в Казани, у нас есть организация «Экологично», для которой я иногда волонтерю. То есть они устраивают большие мобильные пункты приема вторсырья, куда вы можете сдать очень много видов пластика, вообще любых каких-то отходов, которые, например, даже в Петербурге не принимают, а у нас принимают. Это ли не прекрасно? И вот благодаря этой организации очень-очень много видов отходов разных, твердых, мягких, любых, мы можем сдавать на переработку. Отлично. Запоминаем название. Как еще раз повторим? Экологично. Экологично. У меня внизу написано как раз. Все. Ну да. Если у кого-то не, может быть, кто-то смотрит, отвлекся, если кто-то просто слушает нашу трансляцию экологично, обязательно погуглите, зайдите, посмотрите, почитайте, узнайте. Можете прямо сейчас, если есть такая возможность. Если кто-то смотрит нас на YouTube и может свернуть приложение, смотрите, параллельно обязательно изучайте. Класс, все, идем дальше. И, наконец, я хотела бы рассказать о 5 элементарных привычках, которые помогут вам чуть-чуть сделать свою жизнь экологичнее, но при этом вы будете действовать последовательно, осознанно и, как сказать, это не сильно вас потревожит, да, то есть это не какие-то колоссальные изменения, но при этом в масштабах целой планеты они будут играть какую-то роль. Итак, первое, о чем я хочу поговорить, я думаю, если вы так или иначе заходили на какие-то экологические паблики, изучали эту тему, вы наверняка слышали про кофейные стаканчики. То есть стаканчики, которые нам дают в кофейне, которые называются бумажные. Но на самом деле они не бумажные. Это бумага с тонким слоем пластика. Я даже нашла у себя вот такой вот замечательный пример. У меня в нем живет растение уже 2 года. То есть 2 года назад я попила кофе. Вот так вот будет видно. Я попила кофе. Вот что, кстати, стало с этим стаканом. Если кому-то интересно и кто-то хочет также попробовать выращивать в них потом растения, это не очень хорошая идея, я вам скажу. То есть вот эти вот стаканчики, у них есть тонкий слой пластика, чтобы жидкость не вытекала, потому что если бумагу намочить, она размякнет, то есть жидкость в ней переносить невозможно. Поэтому есть тонкий слой пластика. Это делает кофейные стаканчики неразлагаемыми, не перерабатываемыми, потому что это не одно какое-то сырье, бумага или пластик. То есть лучше бы это была чисто бумага или чисто пластик, но когда сырье смешано, его невозможно переработать. То есть его для этого надо расслоить, никто этим, естественно, заниматься не будет, потому что это абсолютно кропотливая и никому не нужная работа, учитывая, сколько стоит сам по себе стаканчик, да, то есть за сколько его покупают. Людям проще покупать эти стаканчики вот в том виде, в котором они есть, ну, потому что они дешево обходятся, и так далее. То есть, соответственно... Нужно перестать себя успокаивать, когда ты просто отказался в кофейне от крышки и думаешь, что ты спас мир.
Оказывается, это На не... самом деле, да, у крышки больше шансов быть переработанной, чем у стаканчика. Вау. То есть она же сделана из чистого пластика. Мгм. То есть это шестая маркировочка. Это, ну, то есть ее можно сдать в Казани. В то время как вот этот стаканчик, все, он пойдет на помойку. Или вы будете, как я, выращивать в нем растения. Но это Но- самый лучший исход. Это единственное, что я, в принципе, придумала, что с ним можно делать, потому что я какое-то время копила эти стаканы, поняла, что их слишком много, растения не вырастают, ну, это путь в никуда. И какой же выход из этого всего? Выход из этого всего – это многоразовая альтернатива. Я подготовила вот такой мешочек, я постепенно буду из него что-то доставать и показывать, что у меня есть из конкретно моих приспособлений для экологичного образа жизни. Вот у меня есть вот такая вот шайбочка. Это на самом деле стакан. Они у нас сейчас в огромном ассортименте есть в Казани или где-либо, либо в каких-то интернет-магазинах. То есть легким движением руки эта штука превращается в стакан. То есть Опа, ваши... это идея для раздатки новой. Ой, это было бы очень классно, на самом деле, потому что, да, я очень долго ходила просто с термокружками или какими-то такими крупными стаканами, но так или иначе они занимают место. Да, это альтернатива, потому что вы не тратите ресурсы, но вот согласитесь, вот такая вот шайбочка, которую вы положите в сумку, в рюкзак любого размера, она абсолютно вас не стеснит. В путешествии я, например, ее с собой беру. Вот. Максимально универсальная, классная вещь. Ну и все кофейни сейчас переходят к этому режиму, что они наливают вашу чашку, по-моему, даже они делают скидки, поощрения по этому поводу. У нас есть организация в Казани, она не только есть в Казани, она есть по России, она называется My Cup Please, то есть «Пожалуйста, в мою чашку». И да, это именно те ребята, которые ходят по разным заведениям Казани и предлагают заведениям, собственно, стать их партнерами. И да, например, в Скуратове можно 10% получить за 10 рублей, не процентов, 10 рублей за напиток в свою кружку. То есть все, кофе, где угодно, в любых вот известных кофейнях и кафешках можно получить скидку. Я хочу напомнить о том, что нам остается 6 минут. Я предложил чуть-чуть сейчас ускориться и оставить 4 на вопросы, потому что нам пришли несколько вопросов в чат, которые тоже хотелось бы успеть обсудить. Окей. Помимо стакана, это как бы у меня такая первая выделенная привычка, еще есть, конечно же, бутылки пластиковые. Они сделаны чисто из пластика, у них есть возможность переработки, но так или иначе мы с вами живем в условиях России, где из них не сделают топливо или что-то такое, то есть их будут перерабатывать, но это не очень эффективно, то есть мы с вами стремимся все-таки к zero waste, к нулю отходов, и поэтому вот, например, со мной всегда путешествует вот такая вот бутылочка, она из металла, поэтому вода в ней не окисляется, и все хорошо, она не очень тяжелая, и, ну, какое-никакое эстетическое удовольствие. Вот, то есть переходите на многоразовые альтернативы, то есть не используйте стаканы, не используйте бутылки. Что еще? Есть такая популярная тенденция оставлять зарядку в розетке. То есть зарядку от телефона, например, оставлять в розетке, вы зарядили телефон, оставили розетку. Это очень, наверное, популярная проблемка, но попробуйте условно на месяц выключать все пассивно работающие технические устройства. Например, вы попользовались феном, выключите его из розетки, выключите зарядку, выключите всю технику, которая в данный момент не работает, тот же телевизор. Вы удивитесь тому, как изменятся ваши счета, потому что даже когда ничего не работает, то есть электричество фактически не поступает, вот в телефон, когда вы заряжаете, оно все-таки продолжает тратиться, просто не в таких количествах. И плюс такие вещи, конечно же, вызывают замыкание, особенно в условиях того, что мы сейчас все сидим дома и пользуемся электричеством в большом количестве. Третья привычка. Перейду? Третья привычка попробуйте сдавать макулатуру. Во-первых, вы удивитесь тому, сколько бумаги мы потребляем. У меня такое было. Ради 5 по физкультуре. Это также очень
классная экологичная привычка, за которую даже если в большом количестве сдавать макулатуру, можно получать какую-то денежку. Но об этом вам уже лучше погуглить, потому что время у нас сегодня ограничено. Еще одна классная привычка – это набирать воду в баках, которые стоят во дворах. То есть они сейчас всем доступны. Я думаю, вы наверняка понимаете, о чем я говорю, потому что, во-первых, это экономия денег. То есть бутылка с водой будет стоить значительно дороже, чем если вы воду наберете в 5-литровку. Я, например, с собакой выхожу гулять, беру с собой 5-литровку, соответственно, у нас всегда есть питьевая вода, и я погуляла с собакой заодно. И при этом я не потребляю лишнего пластика. Ну и последняя привычка, это опять же касается экологичных альтернатив. Заведите себе многоразовую сумку. То есть это может быть вот такой шопер, это может быть вот такая вот складная сумочка из Икеи. Она служит мне уже очень долго, она стоит не больше 100 рублей. И при этом это, кстати, очень универсальный классный подарок. Это Вот, она случай, когда раскладывается. можно ходить со своим пакетом, и это круто. Да, потому Когда что тебя сейчас мама это отправляла еще своим и тренд. пакетом, было не так классно, а сейчас появились шоперы, они красивые, с ними можно круто ходить в магазин. Люди будут обращать внимание на твои принты. И такая мода. Да, мода. это еще и стильненько может быть, да. Ну и level up там, то есть уровень повыше, это еще и фруктовочки. Тут у меня тоже есть пример того, как она выглядит. Это вот такой вот сетчатый мешочек, который вы можете использовать вместо целлофановых пакетов, в которых мы набираем там яблочки, крупу или что-то подобное, любые весовые продукты. Отказываемся от То есть пакетов, берем фруктовички. многоразовые альтернативы, да. То есть единственный выход, который мы можем найти из сложившихся с экологией ситуаций, это просто перестать потреблять новые, то есть использовать какие-то вещи, например, бутылку, все снова, снова, снова и снова. Вот, Так, у нас остается минута. Я предлагаю сделать так. Ребята, у которых остались вопросы, вы переходите к Нике в Инстаграм. Я думаю, они могут задать тебе вопросы лично, написать. Да, и я думаю, ты ответишь тех, кого заинтересует, если будет время. Все в рамках сегодняшнего эко-просвещения. Да, я всегда за, я всегда радушно принимаю всех, кто ко мне приходит с вопросами. Супер, отлично. Подведем итог. Что нужно? Это обращаться к альтернативе, к альтернативным способам потребления, к альтернативным, конкретно мы уже называли сегодня, вместо того, чтобы брать в кофейне чашку бумажную, брать с собой свой, как называлась эта штучка, как называлась эта кружка? Ну, можешь называть ее эко-кружкой, это будет звучать круто. Это будет экологично. Кто-то писал, уже спрашивали, где можно ее достать, найти. Я думаю, если набрать эко-кружка в Гугле, то можно. Правильный вариант. Супер. Итак, с нами была сегодня Ника Симак. Давайте скажем ей спасибо. Можете в чат отправлять смайлики аплодисментов, поаплодировать за мастер-класс. Я надеюсь, что мы все полезно провели время. Кто-то задумался, заинтересовался, перейдет сегодня к Нике. Хочу поблагодарить тебя за эфир. Спасибо тем, кто смотрел нас. А теперь мы переходим к следующей рубрике. Передаю слово Исламу.
Давайте. Йоу, салям, дуслар, тагын бір қат, всем привет, спасибо большое, Ники, за мастер-класс, спасибо Амиру, если вам понравилось, да, как Амир говорил, ставьте смайлики, ладошки, что было классно. Сізге ашалса, мені шәп деген смайликлар қойығыз, менімше бик шәп мастер-класс болды, бик зор рахмет Ника апа, бик зор рахмет Амир абый. Хам енді біз давам етеміз, сәләт жиыны онлайн, барызға да сәлям, привет всем. Біз сізні көрубізге бик шат, шулай дусларыңызды шақырығыз эфирға. Міне кімдер бізді мәселен қары ютубта ссылканы алып, онда телеграмда, ватсапта жіберіңіз дусларыңызға, олар да кірсінер, олар да қарасынар. Я предлагаю сделать такой небольшой челлендж. У нас Салят Official сейчас 1920 подписчиков. Если вы смотрите это видео через YouTube, еще не подписаны на Салят Official, вот прямо сейчас обязательно подпишитесь. Егер де сіз Салят Official каналының язылушы түгіл, yazılığız kanalға, міне қазір yazılушылар 1920, әйдәгіз 2000 болдырық. Давайте сделаем 2К, подпишемся и поставим лайк на это видео. Міне бұл видеоға лайк қойығыз. Хаминді кімдер бізді Инстаграмда қарай? Сәлем Инстаграм, сәлем ВКонтакте, сәлем YouTube. Сәлем YouTube, біз сізні сәлемлейбіз. Демек, біздің программа давам етеді. Go Beatbox меңа дейлер. Біздің, менен болашақ әлі шындай диджей сет, татарша заманша музыка, ләкин ол болашақ соңырақ. Чөнки қазір біз илмтәгә шығабыз ватандашлар белән. Әлбәттә безне Казан гына, Татарстан гына, Россия гына карамый, безне төрле илләр карый һәм хәзер безнең илмтәдә булачак Австралия, илмтәдә булачак Канада, илмтәдә булачак Америка Кушма Штатлары һәм Төркия. Шуңа күрә, әгәр дә берәр ни сораулар булса, без хәзер сезне геройлар белән таныштырабыз, бәлкем сез беләсездер аларны. Беренче булып без Канадага шылтыратабыз. Ул Салахетдиновлар гаиләсе, Алима апа, Марат абый, Юсуф, Салих, Зифа, Адам, шундай Салят гаиләсе. Бәлкем сез беләсездер, мәсәлән, Юсуф белән Салих, ялгышмасам, алар Салят аланнарында булды. Кемнәр аларны белә? Сораулар әзерләгез. Һәм әйдәгез белешик. Без бит инде күбесенчә безне карый рәсәй, без беләбез инде безнең монда ситуация. Сорарбыз ничек Канадада хәзер яшәү, менә шул самоизоляция вакытында, ничек Америкада, ничек Австралиядә, нишләйләр аларында, өйләрендә бәлкем берәр ни лайфхаклар, мәсәлән, сез инде ничәнче көн самоизоляциядә нишләргә иде, бәлкем ниндидер кызыклы уеннар, ниндидер кызыклы ризыклар, шул турыда белешербез. Демәк, без хәзер көтәбез. Беренче булып, менә миңа инде шылтыраталар. Хәзер мин трубканы алам һәм иң беренче булып безнең биредә була Салахетдиновлар гаиләсе. Исәнмесез? Сәлам! Сәлам, сәлам. Безнең элемтәдә Канада, Монреаль. Кайф ничек? Шәп! Сені Инстаграмда гына күргән бар, калганнарны булай да белән сәлам сезгә, котлыйм сезне. Ничек хәлләр? Әйбәт, барысы да яхшы. Карантиндагыча. Ничек Канадада хәзер? Менә безне күбесенчә Россия карый, Казан, Татарстан, Канада ничек хәлләр? Сез өйдә утырасыз? Канадада башка дөньядагы кебек минемчә, biz шулай карантин кебек самоизоляцияда утырабыз. Эши алган кешеләр инде өйдән эшли, мин шундый өйдән эшлим, IT специалист буларак. Балалар өйдән укыйлар, аларга мәктәптән ниндидер биремнәр биреп торалар, шуларны эшләп торалар алар. Урамга чыгарга ярый. Без урамга чыгабыз. Урамга чыкканда SMS җибәрергә кирәкми. Бездә дә урамга чыгарга ярый, әлбәттә SMS җибәреп, мәсәлән, әйтәсең, мин дачага барам, мин кибеткә барам дип чыгарга ярый, ләкин безнең дә шул ук режим, самоизоляция. Нишлисез, ничек нәрсә эшлисез самоизоляциядә? Нинди уеннар, сез шундый күбәү, хоккей, белмим, PlayStation, китаплар. Егетләр, Юсуф, әйдә синнән башлыйк, Юсуф, сәлам. Сәлам. Мин күргән идем Инстаграмда, син уйныйсың пианинода. Әтиңнең Инстаграмында күргән идем. Мин әтигә эштән куймаска Инстаграмда яшим, ул бары бер кеше. Маскалар Инстаграмга ясыйсың? Начарак ишетә, ишетелә.
Мина тиме икәне маны Instagramга куймаска яки барып йөрү. Yok ya Ferin işlep mine bir güç adı. Minimçe Yusuf Kubrek anda videolar koyarga gerek. Pianino Алексей Сашисэн. Salih, ayı. Gitarda benim хоккей bilen Şayбылар ата. şaybalar atan. Instagram'da kurgan idim sizin var varota şunday mi ide. Ну, это физический воркаутlar шим. Biz alarga nendidер fizik könügülerden tek ne programma gibi bir şey koyduk da var. Şundan işliler. Şu oranga şu basketbol diyorlar. Birgen nendidер oyunlar tek üstlerine koyup ne şey atlayıyor. Настольные игры diye atlaydı. Şularını oynayıp Yine dostlarım aşağı koydan Instagram'dan. Ayı şoltrakçalar şulaydı. Kimga bir FaceTime vakti var her bir kişinin. Tamam mesela puzzle'lar jiyip bitirdik. Bir 5 puzzle var idi. Puzzle olmadı. Puzzle'lar yok. Zifa sen ne işlesin? İde. Min kazıkta kurulun başıkan da Alexa Irin Ötütüsüne Şışkırtı. Велосипедте ham rolikta yerim Zifa. Yarı bir güzel rahmet. Bugün bizim namda chat var. Bilmem siz qaradınız mı? Yok mu elimine turu efirini YouTube'da mı, Vkontakte'da mı? Bunda selamlar bireler. Salih, Yusuf, kubisinçe sizge. Barısı da selam ayteler. Hem ayteler bu yılını koy salonga barasız deyip soruyorlar bunda sel kişiler. Online alanda belki. Online alanda bolsa da. Şolay bolsun. Bir kim de bilmiyor hazır nişik. Dünya halini bilmiyor. Ama da lakin koy salonga barıga tilisiz. Roşan, Laki, Ravşan yeki biler kalası hem Ravşan. Adam ayta bu bilme по-моему, yemi laznaqay Instagram'da. Bilmek değil. Ravşan diler hem biler Yusuf. Azifa Asin. Zifa Sinkaya barasın. Kaç seletke alama barasın? Seletke. Gumumen seletke var abi. Gumumen seletke var. Ayy. Yarı bir güzel rahmet. Bizning bor bir necha minut tag'in balkim bizni hozir bir ko'p kishi qoriy, kishilər də aydamanlar da balkim sizning tug'anlaringiz qoriydir. Salamlar, bir necha so'z Qozonga, Tataristonga ham bilmayman. Narsa tileysiz? Kimga salam? Bor kishlarga salam. Ham o'zimdan aytib ketasiz kela, tirishib o'qig'iz maktabda, universitetda o'qigash, bilimler algaç, alga taba zor erişlerge eriş alırsız. Sağ selamet bulunuz, hem kullarınızı yuğuz. Elbette. Bizden ayrıca barımızdan da zor selam, Cevdet abi bilen dinleyerek alalım. Zor selam, en mühimi selamet hem ide otururuz. Şundan da mühimi selametlik. Ayy, menimcha Cevdet abi şulay hozir bizni qoriy, ul da sizga shunday virtual salam yetkiradir borisini. Aydagiz kimlar chatda salam jibaragiz, Kanadaga yuraklar, biz sizni sog'inamiz. Men shaxsiy sog'inam. Monreal olami. Kimlar bo'ldi salat Monrealda? Balkim hozir shulay chatga yozir. Big shap vaqtlar edi. Big sog'inam, shunday aytaman. Ayy, bir qiziqli bo'ldi. Biz de sog'inamiz. Hem kaçanda bulsa bulur deyip boşanıp kalırız. Allah birse, bizde ışanabız. Hem şulay konakta kütəbiz. Kaçan samolyotlar işe başlayıb, kaçan barısı rüxsat etilə. Kütəbiz sizni salatda. Kanadaga da kelirbiz Allah birse. Yarar. Elsiyara Pakismatova salam, sağınam deyib. Mine, men buldum deyib. Elsiyara salam. Yarı tağın bilmem nerse tilisiz aytırga nerse Siz falan cihazı bilemeyim. Ayy, biz planlaştırılabız. Biz eliga tügel ayta almayız. Ne bizning bulacak efir 14
сағат 15 минутта, 16 сағат 15 минутта, бұл Мәскәү вақыты бойынша. Нәқ мына шул форумнар, аланнар турында біздің әңгәмә булачак. Айгөл апа, Игорь апай белән, абый белән без бергә белешәбез. Аланнар буламы, юкмы? Менә шуны төгәл беркем дә белми, ләкин без ышанабыз. Біздің карантиндағы ұзақ хыял бәлки де сәләт булыр дип әлем. Юк, без дә хыялланабыз. Бәлкем әле тагын шундый онлайн форумнар булыр. Белмим. Ну, ничек сезгә гомумән менә бу идея, онлайн форум? Сез карадыгызмы бүген әзме? Biz тұрып қына келеміз, тұрғаш қабызып қалғаны қызықлы. Кім уза енді? Нендейдер яңа түрлі форматлары ашылып бара, шулай карантин нендейдер үзгәрешләр кертә бит тормышта. Мин хәзер менә көткәндә качан шалтыраталар. Инде ислам булырдыр инде. Һәм шундый хис теге фестивальдә барасың бит инде кинәт кенә, о, ислам сәлам, бибиш. Нәкъ шундый вот фикердә мен әйтәм, хәзер тагын яңа кешеләрне күрсә, без белгән кешеләрне шәп була инде. Безнең дә шулай. Монда без сәләт ярышында кеше күп түгел, әмма ләкин тоже менә зарядка узды, без генә ял итәбез, ашап алдык тиз генә, менә форумда шикелле, менә биләрдә шикелле яшибез бу көнне. Вообще бик рәхәт чынлап әйткәндә, бик супер. Тагын бәлкем берничә киңәш, менә күбесе язалар, белмим нишләргә. Бүтән китапларны укыдым, телевизор карыйсы килми. Вот сез шундый күп нинди уеннар менә уйныйсыз? Бүтән гаилә өчен бармы сезнең берәр нинди уен? Инде шуны Юсуф, анда ләки Салих берүзе уйный хоккей. Менә бергәләп ниндидер уеннар бармы? Безнең берничә стратегик уен. Катан, Икалаканы, гномиклар ничек? Гномики вредители дигән уенны бик яраттык. Һәм Зифальда иң яратканы кайсысы булды? Йөзек салыш. Йөзек салыш. Марат татар киләмне куеп чынап теге менә төрле яшьтәге балалар булганда ниндидер шундый уеннар уйнарга шәп инде теге. Урамда сәпиттә йөрибез бөтенебез бергә, шулай тезелеп китәбез. Вау, шәп. Шәп. Гомумән ничек татарлар, Монреаль татарлары, Канада татарлары? Аралашып онлайн торабыз һәм ниндидер онлайн проектлар ясыйбыз. Иң мөһиме, мин әйткәнемчә, яңалыклардан бар кеше сәламәт. Шулай аларның хәлләрен белешеп торабыз. Барысы әйбәт дип, шундый тыныч кына ноктада инде. Безнең онлайн татар мәктәбе киресенчә бик кызу яна. Чөнки балаларның вакытлары бар, татар телен күбрәк укыйлар. Һәм Сәләт Монреаль балалары белән күрешәбез. Гани абый Нурмөхәмәтов белән күрештек һәм киләсе планда Ислам абый Валиев белән күрешү иде. Мин рәхәтләнеп. Шулай. Миңа әйтәләр, вакыт тәмам дип язалар, режиссер. Шуңа күрә күрүегезне бик шат идем. Рәхмәт сезгә. Сәлам. Һәм көтәбез сезне Сәләттә. Ярый, рәхмәт, исән сау. Сәлам, сау булыгыз, сәркешләр. Рәхмәт. Карагыз безнең туры эфирны. Тагын бер кат әйтеп китәм, Канада, Монреаль хәзер безнең белән элемтәдә иде. Салахетдиновлар гаиләсе. Рәхмәт сезгә. Алима апа, Марат абай, Юсуф, Салих, Зифа, Адәм, шундый зур, тату гаилә, бик шат идем күрергә. Бик җылы итеп каршы алдылар. Каршы алды ул гаилә безне Сәләт Канада, Сәләт Монреаль аланы узган вакытта, ул бит безнең 2017 елны, бит. Ялгышмасам, август 2017 ел бик шәп алан иде. Монда хәтта комментарийларда безгә язалар, кемнәр булды ул аланда. Без дәвам итәбез, хәзер без күчәбез. Без идек Канадада, хәзер Америка. Һәм безнең элемтәдә булачак Нури. Кемнәр Нурины белә? Ул теге елны булды Сәләт аланында. Бәлкем 2 ел булды. 2 ел булды Сәләт аланында. Нури Сәләт Монреаль аланында да ул булды. Шуңа күрә без хәзер аның белән тоташабыз. Кемнәр Нурины белә? Языгыз чатикка безнең YouTube'та. Без күбесенчә YouTube'ны укыйбыз. Һәм сорауларыгыз булса, менә Нури ул Америкада яши, Америка татары.
ничек анда хәлләр Америкада, бәлки берәр нинди башка сорау спорт буенча, белгәнемчә ул водное поло уйный шундый профессиональ рәвештә. Шуңа күрә сораулар булса, сез аңа языгыз, берничә мизгелдән без тоташабыз Нури белән Америка, Сан-Франциско. Мин әйдәгез әлегә укыйм, ничек сезгә Нури дип язалар моны. Нури, әйе, беләләр, таныйлар, таныш кешеләр, Нуриның таныш сәл кешеләре, Нури, йөрәкләр монда китте. Нури, сагынам, кочаклыйм. Бу Илсияр апа яза. Ярые белән диләр. Димәк, әйдәгез шул ук вакытта сез Сәләт аккаунтына язылыгыз, Сәләт official, без хәзер туры эфирда, YouTube'да, ВКонтактеда һәм Instagram'да, һәм миңа менә хәзер Нури шылтырата, хәзер без чыгабыз элемтәгә. Кабатлыйм, Америка Кушма Штатлары, Сан-Франциско. Нури, сәлам! Сәлам! О, Нури! Бу бит Нури, сәлам! Сәлам! Ничек хәлләрсең, ничек син? Яхшы. Син өйдә? Әйе. Сездә сәгать иртәнге ничә? 5, 4? 4. 4! Ох, ну син уяндың, рәхмәт сиңа, рәхмәт. Юк, хәзер ятам. Син, без хәзер сөйләшәбез, син йокларга китәсең. Туры ятам. Ярый. Ну, әйдә безнең белән сөйләшеп ал да инде берничә минут. Әйдә беренчедән, мин монда әйттем хәзер, безнең монда бар чат, YouTube'та безне карыйлар. Хәзер Нури була инде. Монда яза, Нури, сәлам, Нури барысы да сиңа сәлам әйтәләр. Аларга да сәламлар. Монда Калифорниyadan. Сөйләп кит, ничек хәлләр, ничек Америкада, сездә карантинмы, хәзер самоизоляция, сез өйдә утырасызмы, яки ярыймы урамга чыгарга, ярамыймы, ничегрәк хәлләр? Uzak. Bizniki Mart'ın 13'ünden karantin. Kaliforniyada en birinciydi. Hem evde oturabız. Aş alırga, doktorga barırga yarı. Exercise yarı 6 feet bulurga gerek. 2 metre. İkinci kişiden. Hem maskalar kiyirga tiyiş biz. Uramga çıkırga bulsa. Lakin uramga çıkırga yaramı gület itirga. Barırga. İş için. Әйе, безнеке дә шулай, бездә маскалар киеп йөрибез, урамдамы, кайда булса да, монда да без киләбез маска белән. Аңлашылды. Ну, ничек 13 март дисең. Димәк, бер айдан күбрәк син өйдә инде. Әйе. Ни эшлисең син өйдә? Ничек син көн үтә? Ничәдә син уянасың? Ни эшлисең? Нинди китаплар укыйсың? Сез дәресләр барамы мәктәптә? Ничегрәк? Məktəb başqa, çünki biznin county'da, San Mateo'da meeting var idi. Həm anda etdilər, hazır credit no credit bula, pass fail, 5'lər, 4'lər yok. Klasını uzasın mı, uzmaysın mı, şulay bula. Onun için küp iş yok məktəb bilən. Lakin sirək mirək monda işliyim, məktəb işin. Normal, yatam saat 12'lerde, duram onlarda, aşayım, televizyon karayım. PlayStation, Xbox? Yok, min birkaç anda oyunlarga girmedim çünkü məktəbdə bir küp iş var idi. Hem Vodne Polo var, vakit yok idi. Hem hazır başlamayayım. Ну, син бит водное поло, ничек өйдә инде күнегүләр ясайсың, берәр нинди хәрәкәтләр. Водное поло уйнап булмый бит инде өйдә. Әйе, Vodne Polo yok, бассейн бездә yok. Onun için кирәк кердем йөгерергә. Урамда йөгерәм. Супер. Başlattık. Hem dostlarga küp telefon итәм, сөйләшәбез. Ярый, Сәләтне сагынасыңмы соң? Әлбәттә. Монда сорау килде әле. Нури, Сәләткә әйдәман булып барыр идеңме? Aydaman түгел, бәлки укытучы. Aydamanlarның эшләре зур. Эшләре зур, син бары тик. Нәрсә укытыр идең син? Инглиш теле, инглишчә. Әйдә, инглиз теле булмасын, тагын берәр нәрсә, берәр нинди шундый спорт. Спортны эшләвем. Мин университетта Vodne Polo уйныйм, onun için. Әле университетны сайларга кирәк.
Bizning mayным birine atlı sayılarga. Qaysi universitetlar arasında uylaysan? Min hazır 3 var kaysısı çından fikirde. Johns Hopkins, Berkeley hem UCLA. Alardan birisine barırmın. Hem another waiting list'ta Harvard var hem Princeton var. Wow, bu bir büyük güçlü evet universitetler. Ben bilmiyorum, kayberlerim bilen. Biz sen almışlar tilibіз. Siz birer egzamin biresin nişe gerek? Bizde 11. sınıfta bireler. Min 12. sınıfta bitirem. Biz 12'ge hatli. Hem 11. sınıfta aylar, sizniki kebek değil bir katkına birerge küp tapkır birelersin. Hem başlayalasın 10. sınıfta birerge. Lakin bir 3 saatlik exam biresin, bilgi alasın, hem yangadan alasın. Tilegen skorga hatli. Hem halarının hazırgı balalarının 11. sınıfta alarnıkı bitisi cancel. Çünkü koronayı bilen. Hem alarnıkı sonrak bula. Ağustos'ta, noyabr, oktyabr, dekabr. Yani nişik bulsa da biz sen almışlar tilibіз. Tilegen universitetқа kirerge. Barысы da kelip çıksın. Nuri, munda kommentlar kile. Tort deyip yazalar. Nerse ol? Tort, barысы da. 18'de Akbüre'de her aybirini jingdik. Grand Prix kevende, çıgıkanı jingdik. Her sportunu jingdik. Hem her vakit jingeç niye alasın tort? Şuna göre, sen demek küp tort. Her kiç tort aşağıdık. Çünkü siz her vakit jinguşi, her vakit birinci. Yarı, Nuri, hazır bizni küp kınasal kişiler qara. Elemanlar kimge sen selam jitkiresin. Qaysi alamga, qaysi sal kişilerge, kimge ede bir neçe söz aytindi. Bütünesine mine bilsen selamlar. Elbette Akbürü'ge Alanın aydamanları Igor abi, Aygül apa, Kaptan Rahmanova, Miloš apa, Aygül apa Valiolina, Singa, bütün hepsine. Yarı bik zor rahmat. Sen bulay elbette hazır bir kimde bilmeysin planlaştırgan idingmi kelerge salatga bu yılını? Или senin üniversitet egzamenler? Ele bilmiydim. Çünkü Wadna Polo Jayen, lakin Jayen alarının bütünesi cancel buldu. Dekabrga alıştırdılar. Onun için fikir var idi, lakin siznikine karab uylamayım siz açılasız ele. Çünkü yakşı görünmüyor. Ayı kızganış eliga bir kimde bilmey, lakin biz barabız bikte şanabız hem şunday как minimum şunday online forum bulur dip şanıp kalabız. Bulay biz bilerde de uçraşırбыз dip min şanam. İnşallah. Yarı, Nuri, mında küp kine selamlar sana, komentariylar, belki özün kirip okursın, ili yuqlarga kitesin, bilmem nişik diliysin. Bir zor rahmet sana, sana Qozandan, Salat yurtundan zor qoynar selam, rahmet. Bizden de. Kaza selam aytırsın, yeme? Elbette. Yarı, paka, bye bye. Sağ ol bulunuz. Sağ ol. Sağ ol. Sen sağ ol. Demek, Nuri bilen biz söyleştik. Tağın bir kat aytıp gittim. Nuri yaşı Amerika'da, San Francisco, San Mateo degen şehirde, San Francisco'dan yirak tugul. Onun bilen biz söyleştik. Rahmet Nuri, umid sana da bir kup kaynar etip selam. Belki sen hazır yoklaysındır. Belki onlarsın. Pavtorda, repitta qararsın bu efirini. Sizge selam, rahmet. Мен şulay etip biz biliştik. Nişik haller Kanada'da, nişik haller Amerika'da. Hazır indi dünyanın ikinci yağına koşabız Avstraliya. Avstraliya bizning bilan Dilara apa va Lif shiğirga tiyish ilmtaga. Şulay aytırga kerak. Mana bizning Salat Kanada, Salat Montreal degan alan buldu 2017 yılda. Ham bizning hali kimler bilmey, sel kişiler Salat Avstraliya degan alan buldu. Men de onda buldum. O 2010 yılda yanvarda buldu. Şunday ismini Salat Avstraliya.
Мин хәтерләм, без бәлкем 25 кеше булганбыздыр, 30 кеше без булдык Австралиядә. Мәсәлән, менә Илсур абый Нафиков булды, шулай гына без аның белән шулай элемтәгә чыгабыз, но ул хәзер Төркиягә. Вот бик шәп чаклар иде, шуңа күрә безне әгәр дә хәзер Австралия татарлары карый икән, сезгә зур сәлам, без сезне сагынабыз. Австралия татарлары шулай булган иде сәләттә, кемнәрдер сәлкеш, Дэниелны хәтерлисезме? Дэниел, әлбәттә сез аны беләсез, Руфия Вәлиев шулай менә мин Раушан аланында булган вакытта ул да иде. Сәләт Раушан аланында без сезне шулай сагынабыз һәм көтәбез элемтәне Сәләт Австралия белән. Әйдәгез, языгыз сораулар Австралиягә, Диләрә апага. Сораулар булса, мин чатикта көтәм, YouTube чатында. Исәнмесез, Диләрә апа? Исәнмесез, хәерле кичләр. Хәерле кич. Сездә кич? Bizdə keç, 9. Сәгать ничә хәзер сездә? 9-дан 10 минут. Ага. Кич. Ярый, монда безнең чат бара, бик күп комментарийлар. Монда китте комментарийлар. Дэниел дип язалар барысы да. Аңа сәлам. Рәхмәт. Biz монда Канада белән сөйләштек, Америка, хәзер Австралия. Беренчедән сорау, беренче шундый инде, ничек булай хәлләр, самоизоляция, сез өйдә утырасызмы яки ярыйм урамга чыгарга ярамыймы? Ничегрәк хәлләр Австралия илендә? Бездә менә бер айга якын самоизоляция булды инде. Без өйдән эшлибез, мөмкинлек бар өйдән эшләргә. Һәм ләкин мәктәпләр мәсәлән безгә туктамаган иде, мәктәпләргә балалар йөрүде. Ну яртысы йөрде мәктәптә, яртысы кайдыр теләгәннәре өйдән укыдылар. Һәм ләкин урамга безгә мөмкин иде чыгарга, ул карантин полностью ямында шатдаун ни булмады. Паркларга, урамга була йөрергә, ну лимитированный гына инде теге рекомендация шикелле теге мәҗбүр түгел, теге штрафлар, ниләр, рөхсәт сорарга, смс-калар җибәрергә, я пропусклар алырга кирәк түгел иде. Дистанция гына кешеләр, мәсәлән, кибетләргә кая барсаң дистанция тотарга кирәк, 2 метрга якын кешеләрдән. Һәм инде, ну, мөмкин буенча өйдә ешрак утырырга һәм теге социаль кешеләр белән элемтәгә кермәскә. Урамга күп чыкмаска рекомендация итеп ятулар. Вот шул. Ярый, сезнең хәлләр яхшырак, чөнки без хәзер Америка белән, Нури белән сөйләштек, ул әйтә, без 13 марттан карантинда вообще чыкмыйбыз, бары тик кибеткә генә барып киләбез ди. Ярый, монда бик күп сорыйлар, сөйләгез, ничек Дэниелның хәлләре, нишле ул менә шундый самоизоляциядә? Нишләп совет? Гафу итеңез, кызганычка каршы Даниел китәргә туры килгән иде. Монда бер эшләр чыгып калды. Даниел ул хәзер дәвамлаштыра, ул академический отпускка быел алган иде һәм ул эшне дәвамлаштырган иде. Булай ни төзүчелектә эшли иде. Но ул да һәр вакыт түгел, теге азрак хәзер эшләр, ниләр азайды бездә. Ну, барыбер теге чөнки башка күп кешеләр белән эшләмәгәч, ул шуңа аларга рөхсәт булай эшләргә урамда бигрәк тә булгач. Шул. Ну, ничек Дэниел теге елны форум сагынамы, әйтәме, менә барасым килә Сәләткә, форумга, Казанга, биләргә. Форумны Сәләтне һәр вакыт искә төшерә, һәр вакыт барасы килә. Быел да, мәсәлән, татар теле олимпиада буенча планлар бар иде, Казанга барырга апрелендә, ул да булмады. Шул менә Сәләткә дә планнар, уйлар һәр вакыт бар, аның дусларын һәр вакыт сагынып тора, форумны һәр вакыт сагынып тора. Раушан, Сәләт Раушанны һәр вакыт. Но хәзергә дә ул элемтә бар дип уйлыйм, аның Сәләттәге дуслар белән язышалар, сөйләшәләр. Чыннан да, чөнки монда бик күп комментарийлар, Дэниел диләр, сагыналар. Монда да барысы да Дэниелны сагыналар. Ну хәзер бар Instagram, бар Facebook, социаль челтәрләр, минемчә, барысы да аралашалар. Ярый, дәвам итик. Руфияның ничек хәлләре?
Руфия да яхшы, Аллаға шүкір, ул 2 ел менән элек ул Лондонда яшәде, анда психологияны бетереп, 2 ел элек беренче эшне контракт буенча китте Лондонга, һәм анда тәҗрибә алып, анда эшләде бер психология буенча, үзенең һөнәре буенча. Инде Европаны күп сәяхәт итеп, күп җирне күреп, күп нәрсәләр өйрәнеп, кайтып килде. Хәзер ул монда эшкә керде, Аделаидада эшли, школьный психолог булып, мәктәптә психолог инде, һәм бик ярата, бик ошыянырга ул эш. Ярый, алайса Дэниелга, Руфияга, Шөһрәт абыйга күп кенә әйтеп, зур сәламнәр Сәләттән, Казаннан, шәхси миннән. Һәм соңгы булып инде шундый сорау, бәлкем сәламнәр, сәлкешләр, әйдәманнар, кемнәр безне карый, Казан, Татарстан, Рәсәй, калган илләр, кемгә сәлам җиткерәсез? Bütün Сәләттә, bütün директор булган сәләтчеләр, айдаманнар булган дуслар, бөтенесенә күп сәлам. Инде хәзер бик күп кешеләр, Җәүдәт абыйга иң зур сәлам Җәүдәт абыйга. Җәүдәт абый белән дә анда-санда аралашып торабыз, сөйләшеп торабыз. Шул bütün кешегә сәлам, һәм бу вакытлыча. Монардан да менә самоизоляция, карантин булса да барыбер ничектер тәмен белеп, танцык, ул да безгә танцык, ул димәк шулай булырга тиеш иде безгә, шулай азрак туктап, уйларга, ничек нәрсә өчен соң без йөгерәбез, эшләребез бик күп, бер нәрсәгә вакыт җитешми дип, ләкин хәзер азрак пауза, шулай булды, азрак уйлап, нитеп, нәрсә мөһим, гаилә, балалар, үз гаилә белән күбрәк элемтә ясарга, ул да бик танцык һәм яхшы әйбер дип уйлыйм. Бу бик позитив плюс бу самоизоляцияны дип уйлыйм. Бүтән кешеләр шулай таба дип уйлыйм. Әйе, һәр вакыт позитив моментлар эзләргә кирәк. Ул сүзләр бик тә дөрес. Диләрә апа, рәхмәт, монда чатта сезгә дә күп сәлам җиткерәләр. Диләрә апа сәлам дип язганнар, Дэниел, Руфия. Сәлам, бик зур рәхмәт сезгә элемтә өчен, Австралиягә, Аделаидага зур сәлам, барлык татарларга зур сәлам. Без сезне сагынабыз һәм һәр вакыт көтәбез. Алла бирсә, күрешербез. Рәхмәт, иншалла, күрешергә насыйп итсен. Безгә дә кунакка килегез, бөтенегезне һәр вакыт көтәбез. Менә бу эшләр беткәч, Алла бирсә, аралашып, йөрешеп яшик. Әйе, бу хәлләр беткәч, без рәхәтләнеп тагын киләбез. Австралиядә, Аделаида бик шәп иде. Рәхмәт сезгә. Ярый, исән сау. Ярый, сау булыгыз, рәхмәт. Диләрә апа, безнең белән элемтәдә иде. Австралия, Аделаида дигән шәһәр. Тагын бер кат әйтәм, 2013 елда Сәләт Австралия дигән алан узды. Мин да булган инде, бик шәп булган иде. Тагын бер кат рәхмәт Диләрә апа, аның гаиләсенә, барлык Австралия татарларына бик җылы итеп безне каршы алдылар. Рәхмәт сезгә, Австралия татарлары, сез афәрин, сез шәп. Без сезне сагынабыз. Килегез кунакка. Бу хәлләр беткәч, чыннан да без һәр вакыт әйтәбез инде, бу хәлләр беткәч biz күрешербез. Мин ышанып калам. Димәк, тагын бер элемтә безнең булачак. Сөйләштек Канада белән, Америка белән, Австралия белән. Хәзер инде бер якынрак ара, ул да булса Төркия, Стамбул. И безнең элемтәдә булачак Сәләт активисты, тарих фәннәре кандидаты Илсур абый Нафиков. Сез аны беләсездер. Кемнәр Илсур абыйны белә, шулай кайдагыз комментарийлар языгыз. Мин дә Илсур абыйны бик яхшы беләм, яратам, сагынам. Илсур абый белән без булган идек Сәләт Раушанда 2012 елда. Ул директор булып, мин өлкән әйдәман булып, Сәләт Раушан 2016. Һәм гомумән ул алан гына түгел, Сәләттә бик күп Yıllar birge idik, hem hazır da birge, çünkü bizim var Skype, var Zoom, YouTube, primoy tur efirler, hem birinci mezgilden İlsur abi Nafikov bilen biz çıgabız elimtege Türkiye selam yazalar. Dostlar, eğer de sorular bulsa, şahsen İlsur abi Nafikov'a hem
Стамбул турында белсәгез килсә, ул хәзер Стамбулда һәм берничә мизгелдән сез дә аны күрерсез, сез дә аны ишетерсез. Без әлегә тоташабыз һәм көтәбез сорауларны. Илсур абый топ дип язалар монда. Сразу беренче коммент Илсур абый топ. Сәлам Илсур абый. Сәлам Ислам абыйсы, хәлләр ничек? Ох, шәп, мин сине бик шат күрүгә, бик шат ишетергә күрүгә. Рәхмәт. Беләсең, монда беренче сорау, без Канада, Америка, Австралия белән сөйләштек. Ничек син хәзер Төркиядә, Стамбулда? Нәкъ шулай, Төркиядә, Стамбулда өйдә утырам. Өйдә утыра. Бездә өйдә, без хәзер йорт сәләт йортында, мин дә өйдә. Бездә өйдә. Ну, беренче сорау, ул темага кагылабыз инде, ничек тә булса, ничек хәзер Төркиядә хәлләр, Стамбулда самоизоляция, өйдә утырга теге бик строгымы, юкмы, ничегрәк? Гомумән әйткәндә, шартлар шулайрак, атна эчендәге көннәрдә, дүшәмбедән җомгага кадәр, әгәр дә сезнең яшь шикләрегез 20 яшьтән яшьрәк булса, яисә 65 яшьтән олырак булсагыз, сезгә гомумән урамга чыгу тыелган. Әмма дә ләкин 20 яшьтән башлап 65 яшькә кадәр дүшәмбе белән җомга арасында сез урамга чыга аласыз. Магазиннарга яисә автобусларны кулланганда, әлбәттә маска киергә шарт, зарури дип әйтсәк тә була, чөнки Төркия Республикасы президентының карары буенча, әлбәттә кешеләрнең тупланган җирләрендә маскасыз йөри алмый, бу бик шундый каты бер карар дип әйтсәк була. Моның өчен кешеләргә әлбәттә маскаларны күп алырга туры киләчәк. Һәм инде иң кызыклы һәм иң дөрес карарларның берсе, Төркиядә рәсми аларак маскалар сатылмый, даруханаларда һәм дә башка җирләрдә. Алар бушлай таратыла, сез аларны Төркиянең дәүләт, ягъни Төркиянең госуслуги форматындагы бер хезмәт буенча үзегезнең гаризагызны калдырып, сезгә Төркиянең почта хезмәткәрләре өегезгә кадәр китәчәк, яисә бер код җибәрәләр, сез ул код буенча барып, иң якындагы аптекадан кодны әйтеп, бушлай маскаларны ала аласыз. Менә шундый кызыклы чара. Ләкин шимбә, якшәмбе көннәрдә Төркиядә урамга чыгу тыелган, сез атна азагында урамга гомумән чыга алмыйсыз. Сәбәбе шу, кешеләр, һавалар җылы, Аллага шөкер, 20-21 градуслык бер кояшлы көннәребез бар. Һәм әлбәттә кешеләр урамга чыгарга тели, хәзер Босфор янында, яки диңгез янында гизеп, рәхәт, ничек булса да кояшның нурларын хис итеп йөрү кешеләрнең, бик күп кешеләрнең теләге бар, әмма дә ләкин булай булмау өчен, һәм инде бу шартларга ничектер булса да уңайлы булу өчен кешеләргә урамга чыгу тыелган. Менә шундый шартлар, шундый вакыйгалар хәзер Стамбул шәһәрендә. Рәхмәт. Беләсеңме, үзеңнең хәлләрең ничек соң? Син хәзер нәрсә белән шөгыльләнәсең Төркиядә? Эшләп буламы өйдә? Сиңа комфортмы шул рәвештә эшләргә? Дөресен әйткәндә, теге теләгәнчә түгел, әмма дә ләкин мин гомумән әйткәндә Стамбулда, Стамбул университетында эшлим, мин укытам. Стамбул университетында, тарих факультетында укытучы. Безнең барлык укыту программасы университетыбызның үзенең онлайн платформасы үзәр форматына күчте дип әйтсәк була. Һәм инде бу платформа үзәренә укыту программалары алып барыла. Хәзер экзаменнар буенча сөйләшүләр балар, экзаменнар ничек узачак дип, яисә интернет онлайн форматындагы биреләчәк, яисә инде июньга күчерелеп, бу эпидемия биткәннән соң бөтен студентларны туплап, аларга бер шундый җыелма экзамен ясау мөмкинчелеге булырмы, булмаумы дип сөйләшеп барылганда, инде безнең дәресләр онлайн форматта 6-нчы атнадан башладык без, һәм 14-нчы атнага кадәр рәсми буларак Төркиядә семестр онлайн форматында узачак университетларда. Шулай ук көн сайын дәресләр ушул программада куелган, без аларны алып барабыз. Ләкин кызганычка каршы бары тик дәресләрнең сәгатьләре генә әзрәк, 50 минутка кадәр төшерелде. Сәбәбе дә шу, 50 минуттан соң үзең онлайн дәресен япмассаң, бер башка укытучы бу системага керә алмый. Шуңа күрә 50 минут узганнан соң, 1 сәгать узганнан соң системаны ябып, системадан чыгып, башка укытучыларга керү мөмкинчелегендә биргә тиешсең. Менә шундый кызыклы чаралар. Әлбәттә, йөз-йөзгә күрешеп, дип студентлар белән эшләү уңайлырак, кызыклырак, һәм әлбәттә
Onun neticeleri de yaxşırak bular гадәттәгечә, әмма инде андый форсат булмау сәбәпле, монда юллар белән дә алда да укытуларыбызны алып бару минемчә бик яхшы. Гомумән әйткәндә. Ярар, аңлашылды. Ну, нинди тәкъдим бар менә теге балаларга, безнең күбесенчә хәзер сәл кешеләр карый, өйдә нинди мәсәлән китап укырга, нинди соңгы фильм син карадың, нинди уен уйнадың, PlayStation, Xbox, нәрсә син, ничек син ял итәсең инде, ничек син тагын эштән калып вакытны уздырасың? Дөресен әйткәндә, минемчә иң кызыгы форматларны үзгәртү һәр очракта да. Мәсәлән, әгәр дә син ниндидер мәсәлән эш белән шөгыльләнәсең икән, хәзерге вакытта бит безнең сәләтле кешеләребезнең, сәләтле балаларыбызның алда экзаменнары бар күбесенчә, кемдер университетка керергә планлаштыра. Әмма дә ләкин китап утырып укугына ул ничектер булса да бер яктан караганда кызык та түгел. Чөнки 1, 2, 3, 5 көннән соң син ялгы бетәсең шул китапны укудан. Яисә аның бу кадәр ни булмау өчен, тагын да мавыктыргыч һәм кызык булу өчен аның форматын үзгәртергә кирәк. Шактый күп документаль фильмнар чыкты. Шактый күп тарихи фильмнар чыкты. Аларны да карап була. Инде у яктан караганда чыннан да кызык фильмнар барлыкка килә һәм аларны карау минемчә кызыклы проектлар бар. Бу юлларда мәсәлән соңгы Türkiye'dәге чыккан TRT Авазның иске документаль фильмнары бар. Attila дәверләре турында, Хуннар дәверләре турында. Шундый фильмнарны карарга тырышам. Гомумән әйткәндә кызык фильмнар. Шулар белән ничектер вакытымны тутырыбрак бер программа ясыйм үземә. Әмма дә ләкин җитеп бетми, чөнки Аллага шөкер балкон бар, балконда ничек булса да генә гизеп аласың, саф һава алып, аннан соң кирегә кертеп китәсең. Дөрес, һәм тагын бер шәп чара бар, сәләт җыены онлайн дигән чара. Без хәзер бик шәп идея, чыннан, чөнки хәзер һәрбер сәләтле баланың иң бик проблемасы, иң бик мәсьәләсе ул үзенә тиң кешеләргә мохтаҗлыгы бар, ихтияҗы бар. Ягъни, мәсәлән, дуслары, бергә сәләт аланнарында катнашкан якыннары, һәм инде улылары, кичерәкләр, Айдаманнары, абыйлары, апалары һәм башкаларның ихтияҗы бар. Һәм Айдаман апа абыйларның да ихтияҗлары бар бер-бирләренә, һәм балаларга әлбәттә. Шуңа күрә ничектер булса да бу элемтәне тутыр өчен, бу элемтә җипләрнең барлап булу өчен инде гомумән әйткәндә сәләт дөньясы өчен бер берләштерү проекты кирәк. Онлайн булса да. Чөнки беләбез, сәләт бит һәр очракта белемне алга куйган бер проект. Инде бу шартларда онлайн форматта узган җыен, минемчә сәләт тарафыннан ясалу, сәләткә хас бер идея. Моны башкара алса, беренчедән сәләт башкарырга тиеш. Чөнки бу сәләтнең кулында гомумән әйткәндә, һәм инде сәләтнең кирәкле принципларыннан берсе. Икенче яктан, без бит теге ничек әйтергә, урамга чыга алмасак, без сәләт булудан булмый башламыйбыз. Без шул ук сәләт булып калабыз. Шулай ук сәләт идеялары безнең өчен бик мөһим, сәләт принциплары мөһим. Сәләт гомумән тәртибенә карата без үзебезнең көндәлек тормышыбызны, яисә фикер ясавыбызны, йөртүебезне алып барабыз. Шуңа күрә минемчә онлайн җыенны уздыру бик кызыклы проект. Мин килешәм, Илсур абый, мин беләсең, рәхәтләнеп синең белән 1 сәгать, 2 сәгать, 12 сәгать сөйләшер идем. Миңа монда режиссерлар язалар, вакыт тәмам дип. Бик зур рәхмәт сиңа. Сиңа рәхмәт. Казаннан, Сәләт йортыннан Стамбулга, Төркиягә зур гына сәлам, мәрхәба. Төркиягә дә бик күп сәламнар Татарстан һәм татарларга, һәм безнең сәләтле яшьләребезгә. Рәхмәт сиңа, Илсур абый. Сау булыгыз. Сау бул, рәхмәт. Илсур абый, рәхмәт сезнең комментарийлар өчен. Тагын бер кадәр әйтеп китәбез, сәләт җыены онлайн. Без бүген 12 сәгать туры эфирда, һәм хәзер инде безнең килеп җитә алан вакыты. Сез аланнар белән җыеласыз, аланнар белән аралашасыз. Без инде бүген көне буе укыйбыз. Гайрәт аланы, тел аланы, Раушан, Рухият, теге алан, бу алан. Хәзер инде менә шул вакыт бары тик алан белән җыелырга, аралашырга. Анда айдаманнарыгыз кемгә нәрсә әзерләгән, уеннар, мастер-класслар, хәзер сез үзегез барысында белешерсез. Ә менә бу туры эфирда YouTube'да
ВКонтактеда һәм Инстаграмда сәләтнең төп аккаунтларда без сезнең белән күрешәбез сәгать 4-тә 16:00 булачак миннән DJ set. Яхшы музыка тыңларбыз, биербез һәм күрешербез. Әлегә алан вакыты. One moment long into the depth, your eyes reflect chaotic dance. The state of change, destructive force, the quake within expanding forms. When the world is about to end, take my hand. When the world is about to end, take my hand. When the world is about to end, take my hand. When the world is about to end, take my hand. Take my hand, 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 take my hand. All the pieces will come apart. This is universal art. Moving faster than the light, I could vanish from your side. Such a distance between us, we won't reach the walls. We're about to expand, so don't let go. When the world is about to end, take my hand. When the world is about to end, take my hand. When the world is about to end, take my hand. When the world is about to end, take my hand. Take my hand, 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 take my hand. One moment long into the depth, your eyes reflect chaotic dance. The state of change, destructive force, the quake within expanding forms. Don't look away, our time is now. Soon everything will spin around. Your eyes in mine, observe and feel you all out. My heart is clean. My heart is clean. Oh, take my hand. When the world is about to end, take my hand.
world is about to end, you will take my hand. Туташ құлағыңда сенен көптен ретін арбодан мырлайтан ашты берді. Әйдә, сілкініп біз бұл күйге бек көңілі кеше. Яқыная күнгіна йөрәгің тибә. Сизәсеңме җибәрмә аны. Төн белән бергә сөясеңме җибәрмә аны. Йөрәгің тибә. Сизәсеңме җибәрмә аны. Төн белән бергә сөясеңме җибәрмә аны. Шикәр иреннәр, боз көпе күзләр, тартылар кыллар, сузыла талия. Шикәр иреннәр, боз көпе күзләр, тартылар кыллар, сузыла талия. Бикелди сәгать, иртә торды, иртә торды, иртә торды. Бикелди сәгать, иртә торды, иртә торды, иртә торды. Biz idi 12 minnet iken o göz idi Kuvvetle zirek kamçı düz idi Hazır kuru göz indi Nişi kungul yaşa bile bez indi Breakdance Bizge urun az DJ kalana Kile bere bas Mene singa me eyda şımarak bas Dostunla şakır ol da artık bulma Cuma şiber kızlarına men yaratam Halar barsı da Minim dostlar üçün Dostlarıma bölüp daratam Yuma şiber kızlar Dikalar minim işim poştek Seni kurganan birliğim Men suyu almayım bir günler Yuma şiber kızlarına men yaratam Halar barsı da Minim dostlar üçün Dostlarıma bölüp daratam Yuma şiber kızlar Dikalar minim işim poştek Seni kurganan birliğim Men suyu almayım bir günler Yıldızlar gökte yuvaldı Seni kütem etraf Күрешербіз мекен біз тағын мен білмей Шуңа телемей жіберуге Якын тұқта не келдің яныма Сөз берерге ашықма Жерлим тыңла Біз болар біз бірге Беркем кірмес ораға Йөрәгім тибәс сизәсің ме Хисләріңнән қорықма Төн белән бірге сөясің ме Сенсіз түннәр юғала Йөрәгің тибә. Сизәсеңме җибәрмә аны. Төн белән бергә сөясеңме җибәрмә аны. Йөрәгің тибә. Сизәсеңме җибәрмә аны. Төн белән бергә сөясеңме җибәрмә аны.
Беләсең микән шуны? Ак бураннар урап алса, барсың микән юлны? Син дә шулай сагына калсаң, карама җилләренә. Җыр булып килеп керерсең, асылы йөрәгемә. Син дә шулай сагына, син дә шулай сагарсың, син дә шулай сагына, син дә шулай сагына, син дә шулай сагарсың, син дә шулай сагына, асылы йөрәгемә. Син дә шулай сагына, син дә шулай сагарсың, син дә шулай сагына. Сәлем. Сәлем. Болгар туган тел форумын без күптәннән көттек. Һәм ниһаять бүген без башлыйбыз. Бу елны сезне көтә яңа остаханәләр, бик күп татар теле дәресе, кызыклы спикерлар һәм онытылмаслык мизгелләр. Без бик күп эш эшләдек. Минемчә, сезгә ошаячак бу мизгелләр бүтән кабатланмас. Дөньяда тылсым һәм әфсен юк дип уйласагыз, сез бик ялгышасыз. Җыр ул әфсен. Шул әфсенне әйткәндә кешене куандырып, елатып, биетеп, уйландырып, теләсә нәрсә эшләтеп була. Музыкантлар тылсымчылар. Шундый сәер. Мин сөйлим һәм һава вибрацияләре булдырам. Минем тавышым кечкенә электроннар булып проводлардан күчә һәм тагын да көчлерәк яңгырый ала. Мине барысы да ишетсен өчен. Шундый сәер. Ни өчен кайбер тавышлар безгә ошый, ә кайберләре юк? Күңелгә ятышлы булсын һәм матур яңгырасын өчен тавышларның бер-берсе артыннан килү тәртибен ничек билгеләргә? Бу чын тылсым. Мин яңгыравык була алам. Мин шыпырт була алам. Мин таң калдырам. Мин җыр.
Урын нинди хәтер саклый. Архитектура үзгәрә. Киемнәр дә алышына. Ә җир ничек үзгәрә? Гасыр тузаннары каплаган ташлар нинди серләр саклый. Музыка үзгәрә. Образлар, сүзләр, хәрәкәтләр үзгәрә. Мәдәният үзгәрә. Җир үзгәрми. Җир нинди энергия саклый? Шундый урыннар бар, энергияләре гасырлар буена саклана. Биләр энергиясе. Увидели этот огромный палаточный лагерь. Здесь очень хорошо, здесь свободой пахнет, хочется творить. Это удивительное место, я никогда не видела что-то подобное. Сәләт ул һәрвакыт белән бер адымда барды. Кешеләр акча түләп белем алалар. Сәер белем бирүчеләрдән. Монда инде вакыт белән сыналган кешеләр килә. Хочется пожелать преподавателям, хореографам, педагогам, чтобы они интересовались тем, что происходит сейчас в хореографической сфере. Любить детей, с добра им желать хорошего. А детям вот хороших педагогов желаю. Бunda яулыктан балалар үшін, бunda бір-екі күнге ғана болса да келіп, мұндағы рахатлыкны күріп кеткен балалар үшін де мен бик шатмын. Яңа хисләр, яңа тойгылар, яңа кичерешләр күрәбез. Үсеш күренә, мәгънә белән тула. Балалар килә, сыйфатлары арта. Мин бу форумга бикләгәнсем килә, бәләкәй чактан мастер-класслар бик кызык. Для меня главное, чтобы им самим было не скучно заниматься тем, чем они занимаются, не из-под палки. Жюри белән сөйләшәсең, аналар белән диалог корасың. Мондый мөмкинлекләр булганда бүгенге көндә сәләт тудырган мөмкинлекләр, әлбәттә, моның белән кулланырга кирәк. Балаларга биргән кертем, ул киләчәккә кертем. Если вы будете усердны, то вы свернете любые горы. Кулда каләм, ат бит кәгазь, язасы да язасы. Күңелгә җим, аңга ризык, тәнгә дәрман саласы, кыл тибрәтеп аласы. Кулда каләм, ат бит кәгазь, чакма белән чакма таш. Каләм кәгазьгә тигәндә, мин үзем утка охшаш, мин үзем оттан тоташ.
ак кагазгә ташып чыккан хисләрне, кояш нурлары җылыта каләм сызган битләрне, шигырь яткан битләрне. Син бу җайны төрлечә уздыра алайсың. Сайлау мөмкинлегең дә зур булгандыр. Ләкин ниндидер көч сине монда алып килгән. Ул көч иҗат. Ул көч интеллект. Ул көч камиллеккә омтылу. Ул көч сәләт. Һәм син шул көчнең үзәгендә. Бүген, менә хәзер, шушы мизгелдә һәм гомерлеккә. Синең тормышыңда яңа этап, сәләт этабы башлана. Язмышыңда яңа күпер, сәләт күпере салына. Ул күпер сине дәүләтләр, континентлар, материклар, бөтен җир шары белән тоташтырачак. Ул күпер галәмгә юл табарга булышачак. Ә галәм ул син. Анда зур гына үзгәрешләр, шартлар яхшыра, сменалар күбәя, төрле һөнәрләрне өйрәнергә мөмкинлекләр арта. Без үзебезнең телебезне, гадәтләребезне сакларга тиеш. Безнең милләт көчле булырга тиеш. Сезгә барыгызга да уңышлар, исәнлек, саулык. Бик шат сезне күрергә, рәхмәт сезгә. Сәлам сиңлек, ничек Сәләт хәрәкәте. Татарстан Республикасы балалары һәм яшьләрнең сәләт
һәркемнең йөрәгендә зур галәм яши. Һәркем аерым бер дөнья. Син лидер. Димәк, син башкаларга да үзләрен табарга, галәм кимлекләрен ачарга ярдәм итә аласың. Нишләргә соң? Камиллеккә омтыл. Һәм нәкъ менә шул чакта уңыш сиңа яңа канатлар куя. Уңыш сине очарга өйрәтер. Уңышсызлык исә көчле итәр. Димәк, мин Син лидер, син үрнәк. Илһамлан һәм башкаларны илһамландыр. Хыяллан һәм бар дөньяны хыялланырга өйрәт. Чөнки син лидер. Син чиксез галәмнең нигезе. Өмет җиткән һәм ул алга тарта. Сәяхәт итү ысулларын тапты. Якты хыял һәр мизгелдә йөрәк тибешенне тоеп яшә дип. Һаман өнди, ул сине һаман өнди, алга өнди. Һаман өнди, ул сине һаман өнди, алга өнди. Яшә җирдә йөрәк тибешенне тоеп. Яшә җирдә йөрәк тибешенне тоеп. Оңга, солга, тибрәләләр коллар. Оңга, солга. Оңга, солга, тибрәләләр коллар. Оңга, солга. Оңга, тоңга, барда синеке. Дөнья синеке, монда барда синеке. Оңла, тоңла, барда синеке. Дөнья синеке, монда барда синеке. Яшә җирдә йөрәк тибешенне тоеп. Яшә җирдә йөрәк тибешенне тоеп. Сәләт галәмен күтәрергә. Сәләт кайфләр ничек? Көчле иттереп сәлам бирик Биләр җиренә. Без җыелдык. Менә шулай җиребезне, хуҗаларны сәламлап, үзебезнең форумнарыбызны дәвам итеп, төп форумыбызны инде 21-нче мәртәбә бу җирдә башларга.
Сәлам, мин Сәлкеш. Сәлам, мен бұл форумға Эйдаман болып келдім. Сәлам, мен бұл форумға қонақ болып келдім. Сәлам, мен форумда сервис-деск хезмәтен күрсәтәм. Мин волонтер. Сәлам, мен бұл форумда транспорт юнәлеше җитәкчесе урынбасары. Сәлам, мен форумда техник тәэмин ителеш өчен җавап бирәм. Мин балалар табибы. Сәлам, мин бұл форумға пешерүче булып килдем. Сәлам, мин фотограф. Бұл форумда минем кебек 6000-гә якын Сәлкеш катнаша. Минем төркемдә чит илдән дә сәлкешләр бар. Алар белән бер дулкында булыр өчен мин немец һәм испан телен алар белән бергә өйрәнә башладым. Бұл форумға қатнашыр өчен мин 2969 километр 600 метр араны узып килеп җиттем. Көненә без 100дән артык мөрәҗәгать кабул итәбез. Форумда 400-гә якын волонтер катнаша. Бүгенге көнгә без форумга 4000 кешене алып килдек. Меннән күбрәк рейс ясадык. Барлыгы 300дән артык техника җәлеп ителде. Биләр шәһәрчеген булдыру өчен без 200 тоннадан артык материал алып килдек. Без тәүлегенә 24 сәгать сәламәтлек сагында торабыз. Без көн сайын 2 тонна ризык әзерлибез. Бүгенге көнгә форумда барлыгы 60 000 кадр ясалды. Форум зор, сораулар күп. Шуңа күрә безнең эшебез бик мөһим. Мин форумга сәлкешләргә сәләтнең фәлсәфәсен ачып бирү өчен килдем. Ә мин бұл форумға көч тупларга килдем. Мин монда, чөнки мин киләчәк. Күңелдә яшәгән төрле халәтләр, төрле миннәр арасыннан үзенне ничек табырга? Үзенне бу дөньядагы урынны табу өчен нишләргә? Еш кына син укучы, син бала, сәлкеш, син укытучы, тәрбияче, әйдаман дигән статуслар билгеләнә. Тик күңелебездә яшәгән миннәр бер кысага сыймый. Сәлкеш. Син сәлкеш кенә түгел. Син җырчы, биюче, спортчы, син йолдыз. Син дус, ярдәмче, киңәшче, син кечкенә йөрәктә яши торган олы дөнья. Әйдаман. Син әйдаман гына түгел. Син апа, абый, син иҗатчы. Син остаз. Син бала. Чөнки иң җаваплы өлкән кешенең күңелендә дә ихлас сабый яши. Шулай да кемсең син? Эзләнү, камилләшү процессының азагы бармы? Көннәрдән бер көнне күңел дөньяда төн җитәр. Кызганыч, әмма ансыз да булмый. Тик һәр караңгы төнне якты тан алыштыра. Онытма, син һәр караңгылыкны балкышың белән җиңгә торган иртәнге нур. Син һәр авырлыкны елмаеп җиңгә торган көч. Син таң. Син киң кырлылык. Кысалардан арын. Камиллекнең, үсешнең һәм синең чикләрен юк. Без барып бер сорауга гына җавапны төгәл беләбез. Асылынны эзләргә сәләт ярдәм итә. Йолдызларның юлы сәләт күгенә сибелә.
Xayrli irte dostlar, Soft Skills Biler Forum o'zining ishini davom etib, kunlaringiz motor, kayflaringiz shab bo'lsin. Biz aytdik sina bilek. Kayıplar nişik? Harakatda barakat. Bu forumda сен көп нәрсәгә өйрәндең. Белем алдың, тәҗрибә тупладың, яңа дуслар таптың. Хәзер шул алган белемнәрне дөрес итеп кулланырга, монда булдырган элемтәләрне югалтмаска кирәк. Форумның беренче сменасы тәмам. Бу 5 көн тормышыңда яңа этапның башы. Әлегә син аны сизеп тә бетермисеңдер, ләкин бу форум сине үзгәртте, безне үзгәртте. Без барыбыз да үзгәрдек. Мы организовываем для детей вики-лагеря. Тут дети школьного возраста, глаза горят. Дәресләрдә алар айрым элементлары белән таныша. Википедия дает возможность более глубоко изучить предмет. Очень быстро они освоили, разобрались. Они начинают пользоваться интернетом, они понимают, что они не пассивный пользователь, а на самом деле они могут и влиять на этот интернет. В конце лекции подходили ко мне люди и просили, как делать это, как делать то. То есть интерес какой-то был. Нужно в регионах создавать клубы, и еще нужны тренинги для учителей. Удивительное впечатление от детей, очень талантливые дети. Чем больше таких лагерей будет, тем больше люди будут знать о многом в мире. Сыйныфташлары алдында
нұттық тұтқанда яки сәхнәгә чыкканда борчылмый калган кеше юктыр. Чыгышларның никадәр күп булуы мөһим түгел. Бу хис һәр чак синең белән булачак. Һәр кемнең сәхнәгә чыкканчы башкара торган махсус йоласы бар. Берәүләр ныклап әзерләнә, икенчеләр сүзләрне кабатлый, өченчеләр бер-берсенә биш бирә, ә кемдер дәшми тынмый гына сәхнә артында йөренә. Чыгышка әзерлек һәр чак чыгыш ясауга караганда авыррак. Һәм менә ул сәхнәгә чыгу мизгеле. Сиңа кадәр булган чыгыш тамамлана, алкышлар яңгырый. Һәм син айлар буе әзерләнгән чыгышыңны кабатлаган минут килеп җитә. Юк, алай гына түгел. Еллар буе әзерләнүеңне күрсәтү вакыты җитә. Бар дөньяга бу минем сәләтем дип әйтү мизгеле. Шушында, шушы минутта вакыт җитте.
Demek dostlar, alan vaqti uzdi, bizning programma davom etadi. Sizning bilan men Islom abi Malsi Music ham hozir biz zamancha, totarsha jırlar tinglaymiz. Aydagiz jırlag'iz, biyigiz bizning bilan birga. Ham endi sizga biror nindi jir ushasa siz kommentariyalar qoldirasiz. Ketdik, boshlaymiz. Kübeleklerge kunsa güller tibrehene miken. Kübeleklerge kunsa güller tibrehene miken. Ulavine sağanlanda kübelegime tugeregime asıl kaşıma sanduğa şimjırlab şibere miken. Ulavine sağanlanda kübelegime tugeregime asıl kaşıma sanduğa şimjırlab şibere miken. Kübeleklerge kunsa güller tibrehene miken. Kübeleklerge kunsa güller tibrehene miken. Ulavine sağanlanda kübelegime tugeregime asıl kaşıma sanduğa şimjırlab şibere miken. Kübeleklerge kunsa güller tibrehene miken. Kübeleklerge kunsa güller tibrehene miken. Ulavine sağanlanda kübelegime tugeregime asıl kaşıma sanduğa şimjırlab şibere miken. Kübeleklerge kunsa güller Что он меня представляет? Вот смотрите. Да. Это прямо идет сейчас. Ага. Ты с маской хочешь здесь? Biz idik. Unik mene digen u göz idik. Kuvvetli zira kamçı töz idik. Hazır kuru göz indi. Nişi kungu yaşa bile biz indi. Bizge urun az. DJ kalana kile bere bas. Mene singamle eydaşıma rap bas. Dostunu şakır o da artık bulmaz. Yılma şiber kızlarına men yaratan. Olar varsa da benim dostlar için dostlarımı bulup taratan. Yılma şiber kızlar dikkalar benim için puştek. Seni kurganem birlemi suramıyım ilgilep. Yılma şiber kızlarına men yaratan. Olar varsa da benim dostlar için dostlarımı bulup taratan. Yılma şiber kızlar dikkalar benim için puştek. Seni kurganem birlemi suramıyım ilgilep. Yıldızlar gökte yoğaldı. Sen
Atlar jiktim min şanasız, шығып кеттім шарасыз. Көрер күзге зурда түгіл, шиберлікке шамасыз. Алма бірлі, алма шешегі тірлі. Башқаларға күзде салмайм сені көргеннен берлі. Atlar jiktim min şanasız, шығып кеттім шарасыз. Көрер күзге зурда түгіл, шиберлікке шамасыз. Алма бірлі, алма шешегі тірлі. Башқаларға күзде салмайм сені көргеннен берлі. Қойнар жер қояшы, сен де тұясың, яңғыр қоясың. Бізді сойлар олар, бұл жайғы ойлар. Сен бақытлы, мен бақытлы, жерге сыймас сол бақытны сезесің бі? Ол бақытны, сол бақытны, көңіл тұясың қобатла, біз бақытлы. Сен бақытлы, мен бақытлы, жерге сыймас сол бақытны сезесің бі? Ол бақытны, сол бақытны, көңіл тұясың қобатла, біз бақытлы.
Йоу, дуслар, менә шундый микс сезгә ошады дип ышанып калам. Комментарийлар языгыз, лайклар языгыз. Һәм хәзер инде без күчәбез студияга һәм мин сүзне тапшырам Айгөл апа сиңа һәм Игорь абый сиңа. Йоу, Ислам абый, рәхмәт, бик зур нәкъ биләрдән безгә шундый матур җырларың өчен. Сәлам дуслар. Без инде монда Айгөл апа белән барыгызга да сәлам. Сәлам, рәхмәт Ислам абый, шундый җылы рәхәт. Нәкъ менә форумда булган сыман үземне тойдым, шуннан да әлеге җырларны тыңлаганда шундый текә иртә баштан инде шундый җылы атмосферада бүгенге көнне без дәвам итәбез. Сезнең алдыгызда янәдән без, мин янәдән түгел инде, Айгөл апа янәдән, мин әле яңа гына килдем, барыгызга да сәлам. Минем исемем Игорь абый һәм бүген мин Айгөл апа белән бергә сезгә җәйге аланнар турында сөйләп китәчәкмен. Җәй ничек булачак, Айгөл апа? Җәй булачак, беренчедән дип ышанабыз, уйлыйбыз һәм әзерләнәбез, һәм ул бик кызу, сәләтчә һәм җылы атмосферада гадәттәгечә булачак. Быел безнең 27нче җәй. 27нче җәй һәм 19 алан безне көтә һәм бик күп күңелле мизгелләр була, әлбәттә. Шуңа күрә озакка сузып тормыйча без мөгаен презентацияны сезгә күрсәтербез һәм анда булачак безнең барлык тулырак мәгълүмат һәм әлбәттә сәлкешләр, әйдәманнар, җитәкчеләр, әйдәгез үзегезнең алан исемнәрегезне генә түгел, сорауларыгызны да языгыз безнең чатка, анда безнең нәкъ менә барлык мәгълүмат булачак. Димәк, Айгөл апа инде әйтте, 19 23 алан безнең быел җәй көне һәм әлбәттә форумнар традицион сәләтнең җәе 27нче җәй. Нәрсә белән аерылачак микән бу җәй безнең, Айгөл апа? Әйдәгез, карап киттек презентациягә. Әйе, без һәм инде аңа нигезләнеп без сөйләячәкбез быелгы безнең җәебез турында, хакында, нәрсә көтәчәк безне, нинди аланнар, кайда узачак, нинди юнәлешләрдә алар булачак. Менә без әйттек инде 27нче җәй, беренче слайдка кайтсак, яхшы булыр иде. Әйе, яхшы. Монда безнең катнашучылар, ул да булса әлбәттә безнең сәләттә бар әйбер сәлкешләр өчен 94нче елдан башлап бүгенге көнгә кадәр безнең аланнарда 165 мең сәлкеш катнашты. Әлбәттә аларны сәләт мөхитенә чумучы кешеләр, ул да булса безнең күк төстәге футболкалар киюче безнең әйдәманнар, 16 мең әйдәман барлыгы 27нче җәйдә инде безгә кушылачак. Һәм әлбәттә баҗитәкләр һәм остазлар менә шундый зур сәләт командасы. Һәм менә бу сәлкешләрнең өлешчә әйдәманнар һәм әлбәттә баҗитәкләр барысы да әлеге чатта үзләренең яраткан аланнарының смайликларын кушып баралар һәм бу чыннан да шундый җылы атмосфера. Мөмкин булса киләсе слайдны кушсагыз, без әз генә локальны сөйләп китер идек, кайда нәрсә узачак. Традицион безнең аланнар булачак Татарстан районнарында һәм әлбәттә булачак Чувашиядә, булачак Самарда, булачак Башкортстанда. Менә шундый аланнарыбыз. Алар арасында бар әлбәттә безнең шатырлы аланнарыбыз, бар Иске Казан фестивале һәм бар форумнарыбыз. 25 мең катнашучы ел саен без әкрен генә үсәбез һәм бу елны дагы шундый ук җылы, матур һәм
ничек дип әйтик соң, мөлаем җәй булыр дип ышанып калабыз. Нәкъ шулай, киләсе слайдны мөмкин булса кабызсагыз дәвам итәр идек. Безнең аланнар булачак төрле базаларда, төрле шәһәрләрдә һәм төрле районнарда, Играбый әйтеп узганча, менә тирәнрәк карасак, безнең Ярчалы аланында Бумажник балалар сәламәтләндерү үзәгендә быел 3 алан хәтта узачак. Сәләт тел, сәләт Ярчалы һәм сәләт рухият аланнары, ягъни тел белгечләрен, интеллектуаль иҗади яктан үзен үстерүче сәлкешләрне нәкъ менә шушы аланнарда көтәбез. Шулай ук Чаллыга кагылышлы безнең Сәләт Раушан аланы Крылатый базасында узачак. Ни өчен дигәндә, быел Чаллыда күп аланнар безнең әле бар үзебезнең Йолдызлы Сәләтнең Йолдызлы базасы, һәм анда хәзер капиталь төзекләнү эшләре бара һәм ниһаять бу җәй ул үзенең ишекләрен безнең сәлкешләргә ачачак. Анда безнең Играбый нинди аланнар? Анда безнең бүген иң еш комментарийлар калдырган алан ул да булса Сәләт Гайрәт ачып җибәрәчәк безнең Йолдызлы базасын, һәм без сезне әлбәттә анда барыгызны да көтеп калабыз. Гайрәттән соң безнең анда булачак шәхес һәм шушы мизгелләрдән соң, җәйнең уртасыннан соң Йолдызлы безнең ел дәвамында эшли торган аланга әйләнәчәк. Шуңа күрә фансарга гына түгел ел дәвамында, әле тагын Йолдызлыга да йөриячәкбез ел дәвамында. Кем Йолдызлыга һәм Чаллыга менә шу аланнарга барырга тели, планлаштыра, языгыз комментарийларга. Без дәвам итәбез. Менә монда тагы бер мөһим әйбер, ул да булса Сәләт Болгар туган тел аланы. Безнең Спас районында гадәттәгечә елда уза торган тел практикасына нигезләнгән Сәләт Болгар туган тел аланы һәм анда безнең 500 сәлкеш катнашачак. Киләсе слайдка күчсәк, аланнар турында сөйләүне дәвам итәбез. Шулай ук безнең үзебезнең Фәнсар үзәге бар, ул нәкъ Биләр үзәгендә, менә Ислам абый күрсәткән сет Биләр җирендә һәм безнең барында Фәнсар дигән үзәк һәм Фәнсарда бу ел 6 алан узачак, ягъни Сәләт олимпиадаларга әзерләүче алан. Анда хәтта кечкенә яшьтәге сәлкешләрне дә без кабул итәбез. 2нче сыйныфтан алып 7нче, 8нче сыйныфка кадәр осталар бистәсе аланы, ягъни инженерлык иҗаты белән мавыккан сәлкешләр өчен Сәләт Биләр каласы традицион Сәләт фестивалендә форумында катнаша торган алан. Сәләт Санак IT юнәлеше буенча күптән түгел генә онлайн форматта үзенең аланын үткәргән һәм Сәләт Акбуры һәм Сәләт Имәнкәй аланнары. Шуны да әйтеп үтәсебез килә, Сәләт Олимп сменасы безнең әзгенә күчте, ул 1 июньнән башланачак һәм гомумән бу елны Фансар үзәгендә әлбәттә безнең яңартачак 480 бала, 2 бассейн, матур кырлар, тәмле ашау, биләр. Мен барсы да сезне генә көтеп тора. Киләсе слайдка күчәбез икән, без бераз гына районнарга кагылып алырбыз һәм әлбәттә безнең бүген әлеге районнардан да балаларыбыз катнашып тора, чатка үзләренең смайликларын җибәрәләр. Әгәр тулырак әйтеп китәсебез килсә, беренчедән әлбәттә Сәләт Байлар собасы безнең Собада узучы сменабыз 85 бала өчен. Шулай ук әлеге районнар арасында бар безнең Азнакай, шулай ук бар регионнарыбыз, ул да булса Самара, Башкортстан һәм Чувашия регионнары. Әлеге аланнар шулай ук безнең катнашачак Сәләт Биләр форумда. Һәм иң кызыгы шул, без инде моның турында беләбез, бүген әйтеп кителде. Азнакай аланы безнең 3нче форумга кайта һәм бу елны Сәләт Биләр форумда 9 алан катнашачак. Һәм менә бу аланнар арасында безнең бар тагын Иске Казан аланы, ул да булса безнең Биектауда шатырлы форматта узучы аланыбыз 100 бала өчен ул бу елны ишекләрен ачачак һәм әлеге алан белән һәм Сәләт шәхес аланы белән без җәйне төгәлләячәкбез. Шуңа күрә география зур һәм һәрберсендә дә булып карарга кирәк минемчә. Нәкъ шулай, дәвам итәбез. Киләсе слайдка күчсәк, без нәкъ Биләр форум турында сөйлибез. Быел тагын киләсе яңа слайд булса, менә безнең юнәлешләр буенча сөйләп китәбез. Безнең быелны барлыгы 6 смена көтелә. Беренчесе ул аның исеме үзгәрә. Узган елны Soft Skills Биләр форум булса, быел Junior Skills Биләр форум, ягъни инженерлык иҗаты белән мавыккан сәлкешләрне җыячакбыз. Шулай ук безнең дәвам итә Arts Биләр форум, ул быел бер көнгә озына
айды. Ул була 27 июньнән алып 2 июльгә кадәр. 3-нче смена безнең традицион елда көтә алына торган безнең җыеныбыз Сәләт Биләр форум 4-9 июльләрдә көтелә. Барлыгы форумнар 55 көн дәвам итәчәк. 15 мең катнашучы һәм хәтта менә күреп торасыз шушы зур саннарны 546 уку-укыту сессиясе көтелә безнең форумнар кысаларында. Киләсе слайдка күчсәк, Өстөп кенә әйтеп үтәсем килә Айгөл апаның сүзләренә, безнең һәрбер алан диярлек катнашачак форумнарда, ләкин Арс Биләр форумга безнең булачак аерым гаризалар бирү компаниясе, шуңа күрә Сәләт.biz сайтына һәрвакыт карап торыгыз һәм гаризаларыгызны тутырырсыз дип ышанам. Тагын 3 форумыбыз безнең бар. Ул да булса IT Биләр форум, ул да булса Leaders Биләр форум һәм Media Биләр форум. Әйдәгез тәртипләп барысын да әйтеп китик. IT Биләр форум турында әйткәндә, ул безнең 9-нчы компьютерларга, программалаштыруга һәм гомумән IT-га багышланган һәм ул үзенең традицион көннәрендә узачак. Әлеге IT форумнан соң безнең узачак Leaders Биләр форум һәм Leaders Биләр форум безнең традицион рәвештә бөтен Россия күләм мәктәп укучылары хәрәкәте белән уздырыла лидерлык сыйфатларын үстерүгә. 6-нчы форумга килсәк, ул безнең узган елны РДШ, гафу итегез, УТ, Университет талантов белән бергә узганы һәм быелны аның исеме генә үзгәрде, ул да булса Медиа Биләр форум булачак. Шулай ук 800-дән алып 1000 балага хәтле үз кысаларына сыйдырачак. Нәкъ шулай, тагын монда саннар презентациядә сез күрә аласыз. Безнең 250 зур чатыр, менә сез яшәгән быел да алар шундый комфорт булачак. Кроватлар өстендә безнең сәлкешләр рәхәтләнеп табигать кочагында яшәячәк. 40 чатырлы зур комплекс көтелә. Һәм безнең Татарстанның һәрбер районнарынан сәлкешләребез бар. Барлык 45 районда катнаша безнең форумда. Дәвам итәбез, киләсе слайд. Ул да булса безнең турында мәгълүмат, менә әйтеп узган барлык аланнар, форум, җыеннар, менә барысы да безнең Сәләт.biz сайтында, рәсми сайтыбызда чыгып бара. Анда безнең аланнарга узучы балалар исемлекләре дә атна сайын диярлек яңартыла. Шулай безнең гаризаларны тутырыр өчен махсус сезнең өчен портфолио Сәләт.ру сайты эшләп килә. Кем әле уйлап тора, бер дә уйламагыз, кирегез, гаризагызны җибәрегез һәм сез менә шушы аланнарның берсенә яисә икесенә, өчесенә эләгерсез вакытыгызга карап. Һәм дә инде безнең социаль челтәрләр, ВКонтакте, Инстаграмда телисез икән кирегез, үзегезнең комментарийларыгызны калдырыгыз, языгыз, лайклар куегыз һәм сорауларыгызны бирегез. Без һәрвакыт тәүлекнең 24 сәгатен диярлек сезнең белән һәм сезнең өчен. Сораулар дигәннән, менә монда безгә сораулар килә, чатны мин карап барам. Нинди алан сезнең иң яраткан дигән провокацион сорау бирә безгә сәлкешләр. Әйдә Айгөл апа, син башла әле, мин синнән соң җавап бирәмен. Бу миңа кагылса, минем һәрбер алан, бу баналь сорау булса да, һәрбер алан минем өчен якын, һәрбер аланның бар спецификасы, бар үз мөхите, үз дөньясы, үз сәлкешләре, үз командасы, һәм шуңа күрә аларның һәрберсе аерылып тора. Менә чатка карасак та, сезнең комментарийларыгыз, алмалар, анда чыршылар, нинде булса кошлар һәм башкалар аланнарыгызны тасвирлый торган символлар һәм шушы символлар бик көчле һәм аланнар да көчле. Миңа килсәк, мин үзем сәлкеш буларак бер аланда гына катнаштым, Сәләт Раушан аланында, әйдаман булып та шунда йөрдем, ләкин Раушанны күбрәк яратам дигән сүз түгел. Барлык аланда үзенең юнәлеше белән, үзенең көче белән аерылып тора. Бик баналь булса да җавап шундый. Айгөл апа, йөрде дәген, барыбер барысын да яратам диде. Мин үз исемемнән шуны әйтәсем килә. Айгөл апа, синең сүзләрне кабатлыйсы буладыр мөгаен. Мин чыннан да барлык аланында бик яратам, чөнки Сәләт ул бер мөхит, ләкин алай да мин үземнең яраткан аланымны әйтәм, курыкмыйча, ул да булса Сәләт Аршан. Менә шундый аланны мин яратам, бик тә кызу, бик тә җылы, бик тә рәхәт. Аршан бар иде шундай алан, бәлки тагын яңартылачак. Әлбәттә. Тагын нинди сорауларыгыз бар, дуслар? Без көтеп калабыз, әле вакыт бар. Җәй турында тагын кыскача гына шуны әйтеп китәсе килә. Хәзерге вакытта төрле сораулар йөри, төрле борчылулар, ләкин бер дә курыкмагыз, чөнки Сәләт ул традицион рәвештә булачак. Хәтта менә шушындый көнне дәген, теге бер кая чыгырга ярамаган килештә без менә шундый матур җыен уздырабыз. Шуңа күрә борчылмагыз, гаризаларыгызны тутырыгыз. Сезнең өчен әйдаманнарыгыз программалар әзерли, яңа уеннар, яңа чаралар башкаралар. Форум командасы сезнең өчен шулай ук әзерләнә. Шуңа күрә Сәләтнең җәе традицион кызу булачак.
Рәсми чыганакларга килгәндә, әгәр дә нинди булса, яңалыклар булса, әлбәттә без сезгә беренчеләрдән булып җиткерербез. Бәлки, белмим, даталар үзгәрергә мөмкин, ләкин әлегә шундый мәгълүмат юк, шуңа күрә борчылмагыз. Булган форматта эшлибез, булган форматта әзерләнәбез. Безнең уку-укыту программалары бар, әйдәманнар командасы бар, җитәкләр, остазлар, укытучылар командасы бар, тупланган, барсы да әзер нәкъ менә сезне кабул итәргә безнең аланнарда. Әгәр дә ки тагын бер тапкыр ассызыклап әйтәм, яңалыклар булса, без сезгә җиткерербез. Бүгенге көндә тизрәк гаризаларыгызны бирегез һәм үз урыныгызны алыгыз, чөнки төрле аланнарда гаризалар саны бик югары. Әйтик, төрле аланнарда төрле конкурс бара, һәрбер кайбер аланнарда хәтта бер урынга 4-5 бала гаризасын тутырган. Шуңа күрә әгәр дә сез нәкъ сез барасыгыз килә икән, чөнки күбегез хәзер укый, укуларын тәмамлый, онлайн форматта булса да уку кимеми дип әйтәләр сәл кешеләр. Рәхәтләнеп ял итәргә, файдалы ял итәргә кирәк һәм без сезне сәләт аланнарына чакырабыз һәм көтәбез. Шуңа күрә менә монда тагын сораулар бар. 6нчы форум быел университет талантов белән буламы дигән сорауга җавабымны тагын бер әйтәсем килә. Бу елны 6нчы форум университет талантовтан башка узачак, медиа биләр форум дип аталачак. Ләкин шуны әйтәм, университет талантов алар безнең партнерлар һәм алар белән без барыбер эшне эшлибез. Алар безнең дусларыбыз, партнер гына түгел һәм алар белән уку-укыту программасын һәрбер әйтик сменада алар катнашалар, үз остазларын җибәрәләр һәм без алар белән берлектә эш итәбез. Алар бер кайда югалмый, ләкин бераз гына формат үзгәрә быел. Дуслар булгач күңелле дип әйтергә кирәк мондый вакытта. 7 яшьтән кайсы аланга барып була дигән сорауга җавап бер, ул да булса сәләт олимп аланына безнең рәхәтләнеп барып була. Олимпиадаларга кече класслардан әзерләнү һәм 1 июньнән алып 10 июньгә кадәр фансар базасында әлеге смена узачак. Шулай ук тулырак мәгълүмат безнең portfoliosolet.ru сайтында гаризаларыгызны тапшырыгыз һәм без сезне, балаларыгызны һәм нәкъ менә кичкенә безнең тамашачыларыбызны көтеп калабыз фансарда, олимп сменасында. Тагын сорауларыгыз булса, сез бер дә икеләнеп тормагыз. Сорауларыгыз булса, аларны бирегез, бирә торыгыз, шалтыратыгыз, языгыз, хатлар җибәрегез. Без һәрвакыт әзербез сезгә җавап кайтарырга. Без һәрвакыт элемтәдә, безнең социаль челтәрләрдә, шулай ук безнең почталарыбызда, рәсми сайтыбызда һәм башкалар. Бер үк үзегезнең булган сорауларыгызны үз ишегездә калдырмагыз. 94 елда бер аланнан башлаган идек. Хәзер менә күп кенә алан җәй көтелә һәм шуңа күрә шушы аланнарда һәр кайсыгыз эләгер дип өметләнеп калабыз һәм сезне көтәбез безнең аланнарда. Көтәбез сүзен бик еш кабатлыйбыз бүген, чөнки чынлап та көтәбез, чынлап та урамда кояш чыга башлады, җәй якыная дигән сүз ул да булса безнең сәл кешеләр тиздән килә. Шушы фикер күңелне җылыта. Аңлавымча башка сораулар юк, шуңа күрә бик зур рәхмәт әйтәсебез килә, кемнәр безне карады, үзләренең комментарийларын язганнарга. Кемнәрнең соравына җавап бирә алмадык, дуслар, һич тә борчылмагыз, шулай ук яза аласыз, без аларга көннең һәр вакытында җавап бирергә әзер. Бик зур рәхмәт, җәен, Алла бирсә күрешербез. Бик зур рәхмәт, сезнең белән булды. Сәләтнең җәйге аланнар үзәгенең җитәкчесе Игорь Абусмирнов, Сәләт клубының 10нчы президенты һәм мин булдым. Абдрахманова, Сәләт яшьләр үзәгенең директоры һәм Сәләт клубының 9нчы президенты. Рәхәт иде сезнең белән дәвам итәчәкбез бергә булыйк, бердәм булыйк. Рәхмәт һәм без хәзер сүзне тапшырабыз безнең шәп алып баручыбызга, шушы җыенның алып баручысы Тахир абый Насыбуллинга. Сүз сиңа, Тахир абый. Пока.
Hey dostlar, barızga da tagın bir tapqır qaynar salam. Sizning bilan yanadan men Tahir abi Nasibulin ham biz olanlar bilan bosh yetaklar bilan tanishuvni davom etamiz. Ko'ram sizning kommentariyalar erta bilandan birli tinmay. Ham endi menga qolsa, masalan men o'zim salkish bo'lsam, menga bek ko'ngilli bo'lar edi turi efirdan o'zimning olanning ismin eshitirga. Shunga ko'ra aytagizali barliq bugun bo'lgan olanlarning ismlarini aytib ketdik. Birinchidan ul Salat til olani, Salat Ravshan olani, Salat G'ayrat, Salat Shaxs, Salat Olimp olani, Salat Ustalar bistasi, Billar qalasi, Salat Sonoq, Salat Oqbo'ri, Salat Imankay, Bulg'or tug'an til, Salat Soba, Salat Oznaqay, Salat Tulpar, Salat Samara Botir, Ruhiyat, Yorshalli, Eski Qozon barda qolanlar da biz big shot sizning bilan bo'lirga bugun. Ham endi hozirgi vaqtda bizning efir davom etadi, ham biz ishrashamiz qolgan bosh yetaklar bilan. Demak, do'stlar, bizning tag'in ishrashasi qoldi bugun. Salat Shaxs olanining bosh yetagi bilan ulda bo'lsa Razilova Sadriyeva. Salat til olanining direktori Tahir abi Nasibulin bilan, Salat ustalar bistasi olanining bosh yetagi Xalikova Injapa bilan, Tug'an til, Bulg'or tug'an til olani ham Eski Qozon jiyinining bosh yetagi Nazarov Timur abi bilan. Demak, do'stlar, men hozir agarda sizda hozir bo'lsangiz, aydagiz, akringina boshlaymiz bizning bosh yetaklar bilan turidan-turi efirni. Do'stlar, men sizning esingizga tushiram. Agarda so'rovlar bor ekan olanlar bo'yicha, bu so'rovlarni kommentariyalarda yozing'iz, men bu so'rovlarni bosh yetaklarga yong'iratoshaqman. Demak, kelishdik, ham ekranga ko'shamiz endi tezdan bizning bilan ilmtaga kirashak Razilova Sadriyeva. Razilova Sadriyeva ul Salat Shaxs olanining bosh yetagi. Men o'zim Salat Shaxsda 2 topqir bo'ldim. Darsingni aytganda, birinchi topqir hatta 2010-2011 yillarda ham shu vaqtdan g'oshiq bo'ldim Salat Shaxs olanina. Demak, Razilova azir ham Razilova, salam. Salam. Nishik hallar Razilova? Yaxshi, rahmat, bek zo'r. Razilova, sening ortida mana shunday fon, aytirsinlar, sen hozir Fansarda domiklar bor etanda, yurtlar, shu yurt yonida bosib turasan shekilli. Yori Razilova, biz seni ko'rarga big shot, demak, Salat Shaxs olani, jayga kompaniyani yimlablovchi olan. Bu yilni bizni narsa bilan shoqqatirasiz. Nendiyrak olan kitilar Razilova 1-2 so'z olan turida. Salam barig'izga da Salat Shaxs olani 7-24 avgust oyida Yulduzli bazasida o'zashaq. Ham endi biz bolalarni 10 yoshdan 17-18 yoshga qadar olamiz. Ham endi olaning yo'nalishi ulda bo'lsa shaxsning turli yoqdan o'sishi, shulay deb aytayim, shunday yo'nalish ham albatta endi bizning yaratgan shoyanlar ham topqirlar o'yinining negizlarini o'rganu. Yaxshi, bek rahmat Razilova. Razilova, o'rinlar bormi hali shaxs olanida? Azroq qoldi, g'arizalaringizni azroqgina qoldi. Yaxshi. Bilasizmi Razilova, men seni ko'rdim-da, biroz sening bilan siyashasi keldi, sening turunda. Shunga ko'ra, kelasi so'rov sening turunda bo'lacak. Razilova, men Salat sening turmushingga nishik ta'sir etdi? Narsalar keltirdi sening turmushingga? Nishik umuman sening turmushingni o'zgartdi Salat? Rahmat so'roving uchun Tahir abi. Salatdayni men 2011 yildan salkish bo'laroq, aydaman bo'laroq, ulkan aydaman bo'laroq bo'ldim. Ham mana rahat, menga bek rahat edi, lazzatlanib bu yillarimni o'tkaram hamanda. Shunga ko'ra rahmat Salat uchun. Bek zo'r rahmat Razilova. Tag'in bir so'rov bor. Ko'pgina salkishlar Mana bunda so'rov bor. Как можно быть настолько милой? Nishik shu qadar mulayim bo'lirga mumkin degan so'rovlar. Aydagiz javob beramiz Razilova. Rahmat, shunday javobim. Razilova, не только милый, но и biroz stesняшка shulay bit Razilova. Demak, Razilova, biz seni xizmatda yaratamiz. Bek zo'r rahmat. Ham so'nggi bir so'rov shu shunday. Bu yilni shaxsda yangi narsa kutilar. Mana absolyutno yangi. Ko'pdan tugul bizning masalan logotipimiz o'zgardi, ham shu sababli bizni yangiliklar tag'in kutashak. Ham ikkinchidan bizning smena ul Yulduzli bazasida o'zashaq. Aytganimcha, unda remont Yulduzli versiya 2.0 yangi.
Шәп, бик зур рәхмәт Рәзил апа, синең белән сөйләшү бик күңелле иде. Димәк, күрәбез комментарийлар буенча сине бик каты яраталар һәм мин дә кушылам. Шуңа күрә хәерле көннәр телим. Нәкъ синең кебек милый смена булсын һәм гомумән сиңа уңышлар телим Рәзил апа. Күрешербез. Рәхмәт бик зур. Пока-пока. Пока. Димәк, дуслар, әле генә без Рәзилә апа белән турыдан-туры эфирда булдык һәм менә бу комментарийларны уку шундый рәхәт, дөресен генә әйткәндә, көне буе бүген бары тик йөрәкләр генә күрәм шушы чатта. Бик зур рәхмәт сезгә комментарийлар өчен. Димәк, дуслар, без хәзер алга таба барабыз. Безнең тагын берничә баш итәк, берничә алан әле калды һәм киләсе булып без очрашабыз. Сәләт осталар бистәсенең баш җитәге, Сәләт осталар бистәсе аланының баш җитәге Инҗа апа белән. Һәм инде дуслар, Инҗа апага сорауларны әзерли торабыз, комментарийларда язабыз һәм шулай ук мин аларны укыячакмын. Ничексең гомумән сезгә бүгенге көн? Инде шундый күп әйбер булды. Мин хәтта форумның 2 көнен яшәдем кебек, беләсезме? Хәтта 2 көн узды кебек булды. Җиһанны яктырта Сәләт Азнакай, Саба йөрәктә, шыршы, йөрәктә. Күп кенә сообщениялар, күп кенә комментарийлар килә бүген һәм аларның күбесе рәсем. Дөресен әйткәндә, бик күп смайликлар да килә бүген. Чөнки сүз җитми дип уйлыйм. Димәк, дуслар, бераз гына Инҗа апаны көткән арада сөйләп китәсем килә программа турында. Бик тиздән безнең башланачак шигъри батл. Нәрсә соң ул шигъри батл? Безнең турыдан-туры эфирга кушылып, төрле сәлкешләр, әйдаманнар, баш җитәкләр үзләре язган яисә яраткан авторның шигырьләрен туры эфирда укыячаклар. Шуңа күрә, дуслар, безнең белән булыгыз. Һәм инде аның алдыннан без хәтта биеп тә алачакбыз. Моның турында бераз соңрак сөйләячәкмен. Осталар бергә мәрхаба дия язмыш, Алсу, мәрхаба. Монда төрле телләрдә дә сөйләшәләр безнең комментарийларда. Чөнки Сәләт ул бит 3 төрле мөхит, 3 телле. Һәм хәтта монда 4-нче, 5-нче телләрне дә күрә алабыз. Саба супер көн дип язды Айгөл апа Закирова. Супер көн. Шуннан да супер көн, мин моңа тулысынча кушылам. Инҗа апа лучшая дип язды безгә Вика һәм Вика, шуннан да Инҗа апа белән тиздән без күрешәчәкбез туры эфирда. Хәзергә Вика, син үзеңнең сорауларыңны әзерли аласың. Тахир абый, в какой алан поехали бы сәлкешем дигән сорау килде әле монда. Дөресен генә әйткәндә, хәзерге акыл белән, әгәр дә мин кайсы аланга барыр идем дип уйлый башласам, минем башым шатлар иде, чөнки мин бүгенге очрашулардан соң, бүгенге баш итәкләрдән соң, аланнардан соң һәрбер аланга барырга телим. Әйе, димәк, шәхес лучший, Саба топ, күп кенә корабликлар күрәм монда. Осталар бистәсе. Бик зур рәхмәт сезгә актив булганыгыз өчен. Димәк, дуслар, әлегә вакытыбыз бар. Инҗа апаны көткән арада әйдәгез бераз интерактив эшләп алыйк, шулай бик. Әйдәгез бергә бераз комментарийларда аралашып алыйк. Гайрәт ул мин дип язган Сафина Гүзәл, Гайрәт ул мин. Димәк, Ринат апа Сафина Гүзәлне алмыйча булмый Гайрәткә. Әйе, димәк, дуслар, әйдәгез без әлегә алга таба барыйк һәм Болгар туган тел аланының баш итәге белән беренчедән күрешик. Ул да булса, безнең Назаров Тимур абый. Тимур абыйны кемнәр белә? Куегыз смайликлар, йөрәкләр комментарийларга, чөнки нәкъ менә берничә минуттан без Тимур абый белән турыдан-туры эфирда күрешәчәкбез. Инде соңрак Инҗа апа белән дә күрешербез. Димәк, көн просто Азнакаев дип язганнар монда. Көн просто Азнакаев. Күп кенә телкеләрдә күрәм. Димәк, һәм монда төрле теләкләр дә язалар. Кемнәрне чакырырга форумга, ничек оештырырга форумнарны. Бик зур рәхмәт сезгә бу теләкләр, комментарийлар өчен, чөнки без сезнең өчен тырышабыз һәм әлбәттә бу комментарийларны без күрәбез, күрмибез дип уйламагыз һәм аларга игътибар итербез. Ул минем әйдаман иде дип язды безгә Рөстәм Гиләҗев. Тимур абый Назаров турындамы? Әйе, Саба бомба, төрле миллионларча йөрәкләр. Һәм инде ниһаять безнең Тимур абый әзер һәм безнең белән туры эфирга чыга. Тимур абый, сәлам. Тахир абый, сәлам. Сәләт, дөньясы тоже сәлам. Ничек хәлләр, Тимур абый? Минеке эше шәп. Син ничек? Минеке дә яхшы, Тимур абый. Менә мин синең белән ничә тапкыр гомеремдә күрештем. Һәрвакыт синең кәеф шәп, һәрвакыт шулай булып калсын. Димәк, Тимур абый, без синең белән хәзер Болгар туган тел аланы турында сөйләшәбез. Бу бик зур алан, дөресен генә әйткәндә, һәм күп кенә сәлкешләр бар. Бу алан турында бераз сөйләп китәле, Тимур абый. Әйдә, тиз генә сөйләйм. Болгар туган тел аланы 7 көн без булабыз Болгарда, Спас районында.
Анасын біз китәбез биләргә, анда безне Junior Skills Forum көтә. Без анда телне күрәбез һәм осталар бистәсен. 500 бала, кайдаман, бесконечная атмосфера булачак. Бик зур рәхмәт, Тимур абый. Болгар туган тел аланында күпме сәлкеш булачак? 500 сәлкеш булачак хәзерге вакытта безнең урыннар юк, безнең солдат. Урыннар юк, солдат. Вау, мин сине чын күңелдән тәбрик итәм. Шәп. Димәк 500 сәлкеш солдат. Шәп. Һәм инде шундый сорау, ничә айдаман булачак? Айдаман безнең 40 айдаман булачак. 40 айдаман. Такер абый, минем бер бәләкәй сюрприз бар. Ярыймы? Әлбәттә тыңлыйбыз. Сиңа минем толстовка шыймы? Бик кадерле. Не, минем шундый тагын бер толстовка бар. Мин аны бүләк итәсем килә. Минем бер сорау бар. Нинди сорау? Безнең Болгар туган тел аланда 500 бала һәм ул балалар 4 аланга бүленәләр. Ул аланнарның исемен язарга кирәк сообщениедә. Кем беренче яза? Комментарийлардамы? Кем беренче яза, шу бу шәмәхәт толстовканы үзенә ала, мен аңа бүләк итәм аны. Шәп фикер, Тимур абый, шәп яңалыклар. Димәк, без хәзерге вакытта нәкъ менә туры эфирда розыгрыш үткәрәбез. Ул да булса Тимур абый Назаровтан, Болгар туган тел аланының директоры Тимур абыйдан бүләк толстовка, Болгар туган тел рәсеме белән, логотипы белән. Димәк, дуслар, кушылыгыз, әлбәттә, нәкъ менә хәзер языгыз безнең комментарийларда кайсы аланнар бар Болгар туган телдә. Димәк, Илшат Саками дип язган. Зәринә, төрле җаваплар килә. Һәм инде Тимур абый дөресен генә әйткәндә, хәзер кем беренче язганын без нәкъ менә хәзер бәлки Саками, Зеланд, Арагил, Саками, дөресме? Тагын бер тапкыр әйт әле, мин үзем комментарийларны күрмим. Саками, Зеланд, Арагил. Алар дүрт булырга тиеш. Һәм монда 3-не генә язганнар. Һәм монда Илшаттан бар безнең җавап. Илнурдан, Арагит, канатлы, Барс, Саками, дөресме? Так, 4 алан булырга тиеш. Anlaşıldı. Timur abi, mında күп кенә хәзер комментарийлар бар. Без соңрак историyadan карап, кемнең беренче булганын белеп, сиңа хәбәр итәчәкбез һәм инде бу җиңүче, бу счастливчик синең бүләкне алачак. Ярыймы, Тимур abi, килештекме? Ярый. Димәк, менә ул бүләк, менә ул Тимур abi, менә ул Болгар туган тел, кызганычка каршы әлегә солдат, ләкин әгәр дә бер көнне хәбәр чыкса, бер урын бар дип тизрәк ашыгыз Тимур abi яна Болгар туган тел аланына. Бик зур рәхмәт, Тимур abi, шуның белән без әлегә сау булашабыз. Пока-пока. Пока-пока. Димәк, дуслар, әле генә безнең белән туры эфирда булды Тимур абый Назаров, һәм үзе генә килмәде, бүләк белән килде. Дуслар, әлеге комментарийлардан без караячакбыз, кем беренче булып дөрес иттереп, Болгар туган тел аланын барлык 4 аланын да язганын, һәм инде бу бүләкне Тимур абый сезгә шәхсән тапшырачак. Димәк, дуслар, без алга таба барабыз. Киләсе булып без очрашабыз Сәләт Иске Казан аланының баш җитәге булып белән, һәм ул ничек уйлыйсыз, кем? Әлбәттә, Тимур абый Назаров. Димәк, дуслар, нәкъ менә хәзер без тагын бер тапкыр Тимур абый белән күрешәчәкбез, ләкин инде ул хәзер Сәләт Болгар туган тел директоры ролендә түгел, Иске Казан аланы җитәкчесе ролендә булачак. Шуңа күрә, дуслар, әгәр дә Иске Казан аланына сорауларыгыз бар икән, языгыз, чөнки бәлки әле Иске Казанда солдат түгелдер. Димәк, безнең белән эфирда Иске Казан аланы. Әйе. Бик озак күрешмәдек синең белән. Әйе, бик нык сагындым Такер абый сине. Әйе, ничек хәлләр? Әйбәт. Син минем сымак ок футболка кигәнсең. Әйе, нәкъ шулай, димәк, безнең арада элемтә бар. Чөнки без гимнан марштан беләбез, җан җепләре, бәйли сәркешләрне. Димәк, Тимур абый, мин сине көненә 100 тапкыр да күрергә әзер. Хәзер инде Сәләт Иске Казан турында сөйләшик. Нәрсә сөйлисең килә безнең тамашачыларга? Сәләт Иске Казан 12 август көнне без башлыйбыз. 7 көн генә булачак. 100 бала хәзерге вакытта атна булай гына урын бар. Так. Ләкин әле солдат түгел. Юк, солдат түгел, чөнки августта гына. Но мин уйлыйм, тиздән солдат булачак. Безнең смена Иске Казан музей тыюлыгында булачак. 7 көн, 8 айдаман, 4 төркем. Шәп. Ничек эләгеп була Сәләт Иске Казан аланына?
Тимур абый. Шулай ук портфолио ашамы? Шулай ук портфолио аша һәм бик сәләтле булырга кирәк. Anlaşıldı. Portfolio нинди булырга тиеш, Тимур абый, сезгә килеп эләгү өчен, иске Казанга алсыннар өчен? Так, наулай диплом булса, җитә шулай. Ярый, бик зур рәхмәт, Тимур абый. Димәк, дуслар, Сәләт иске Казан аланына, шулай ук Тимур абыйга әгәр дә Болгар туган тел аланына эләгә алмыйсыз икән, иске Казан аланына эләгә аласыз. Ә монда футболка булмыймы ни, розыгрыш, Тимур абый? Ярый, солдат эфирда. Менә солдат булса, ясарбыз. Килештек, Тимур абый, бик зур рәхмәт, алайса, синең белән дә әлегә сау булашабыз. Хәерле көннәр. Исән сау, пока-пока. Димәк, дуслар, без әле генә иске Казан белән дә күрештек һәм инде алга таба барабыз. Хәзер без ниһаять Сәләт осталар бистәсе аланының баш җитәге Инҗе апа белән күрешәчәкбез. Һәм инде әзерләгез үзегезнең сорауларыгызны, без аларны туры эфирда сораячакбыз Инҗе апага. Димәк, дуслар, сәгать 4:05-кә таба җитә, сәгать 5. Һәм инде зарядка да булды, төрле дәресләр дә булды. Һәм шунда искә төшерәсем килә. Бүген безнең кич белән шулай кичке чаралар да булачак. Шуңа күрә безнең белән булыгыз, аерылмагыз. Бик кызыклы чаралар әле алда. Тимур абый сказал, что монда Саба дип язалар, төрле комментарийлар. Дуслар, әгәр дә комментарийны 10 тапкыр ясагыз, 20 тапкыр ясагыз, әлбәттә безнең аларны күрү шансыбыз арта. Ләкин без барлык комментарийларны да укырга тырышабыз. Димәк, дуслар, нәкъ менә хәзер безнең белән эфирда булачак Инҗе апа, осталар бистәсе баш җитәге. Сәлам, Инҗе апа. Сәлам, Тагир абый. Сәлам барлык онлайн җыенда катнашучыларга. Ничек хәлләр, Инҗе апа? Барысы да бик шәп. Үземне форумда кебек хис итәм. Җәйге форумда кебек. Шәп, Инҗе апа, алайса башлыйк. Осталар бистәсе аланы кайчан, кайда, ничек узачак, берничә мәгълүмат безгә бирсәң, бик шат булыр идек. Осталар бистәсе 12 июньнән 25 июньгә кадәр Фәнсәр базасында Алексеевский районында узачак, 10-нан алып 18 яшьтәге балалар өчен. 10 яшьтән алып 18 яшькә кадәр балалар өчен. Шәп, бик зур рәхмәт Инҗе апа. Һәм инде тагын берничә сорау бар минем. Шундый беренче сорау, нинди максат куясыз быелны Сәләт осталар бистәсе аланына? Максат ул инде әлбәттә өлкәгечә һәм елда бер генә максат инде ул җылы атмосфера булдыру. Әйе, Инҗе апа, синең җылы атмосфера синең белән әлбәттә һәр җирдә синең белән, шуңа күрә бер дә борчылма. Һәм инде тагын бер сорау бар. Уку-укыту программасы турында. Нинди яңалыклар көтәбез, нинди кешеләрне, күренекле шәхесләрне көтәбез? Уку-укыту программасына килгәндә, без бит инде юнәлеш буенча инженерлык иҗаты белән шөгыльләнәбез һәм кул эшләре белән елдан-ел катлаулырак, кызыграк программа әзерлибез. Быел да шулайрак булачак. Кызыклы программа көтеләчәк, дәресләр. Ул инде безнең проектлар форматында укытучылар, безнең яңа укытучылар булачак. Шуңа күрә программа бик кызу. Бик зур рәхмәт, Инҗе апа. Димәк, осталар бистәсендә көтәбез барлык сәкешләрне. Һәм инде китер алдыннан тагын бер генә сорау бар минем, шундый бераз креатив сорау. Әйтик, 3 сүз бар. 3 сүз тасвирлау өчен осталар бистәсе аланы. Нинди 3 сүз булыр иде ул, Инҗе апа? Ул дәгән булса, тынычлык, гаилә һәм шиксез мәхәббәт. Шиксез мәхәббәт. Анлашылды, алайса, Инҗе апа, мин сезгә телим мәхәббәт, мин сезгә телим тынычлык һәм шәп смена. Бик зур рәхмәт безнең белән булган өчен. Осталар бистәсе аланы, күрәм комментарийларда барысы да язалар. Инҗе апа лучше, Инҗе апа топ. Шәп, Инҗе апа, бик зур рәхмәт тагын бер тапкыр. Һәм без синең белән әлегә сау булашабыз. Рәхмәт. Пока-пока. Пока-пока, Инҗе апа. Әйе, дуслар, бүген безнең белән 19 алан, 19 баш җитәк һәм калды безнең тагын бер алан, ул да булса Сәләт тел аланы. Һәм нәкъ менә хәзер туры эфирда без очрашабыз Сәләт тел аланының баш җитәге директоры белән, ул да булса Тахир абый Насибуллин, ягъни мин. Шуңа күрә, дуслар, әйдәгез бераз уен форматында уздырыйк интервьюның бу өлешен. Димәк, мин сезгә бераз тел аланы турында сөйләп китәм, ә сез инде сорауларны языгыз шулай ук комментарийларда, бик көтеп калам сезнең сорауларны һәм иң кызык сорауларга җавап бирәм. Димәк, дуслар, Сәләт тел аланы
Юнәлеше исеменнән аңлашылып тора. Безнең юнәлеш ул да булса телләр. Безнең сменада 10 чит ил телләре өйрәнү укыту программасы булачак. Шул ук вакытта сәләт тел аланы 8 июньнән алып 25 июньгә кадәр узачак Бумажник базасында Яршаллы шәһәрендә. Шунда ук уза безнең Яршаллы аланы, Рухият аланы һәм тел аланы. Димәк, безнең булачак барлыгы 9 төркем, 220 бала, нереальный 18 айдаман, тагын да нереальный баш җитәкләр барыгызны көтәбез сәләт тел аланында, телләр өйрәнәбез, биюләр биебез һәм кайнашабыз сәләт мөхитендә. Һәм инде көтәм сезнең сорауларны комментарийларда. Сәләт тел мош, сәләт тел әфәрин, мастер-класс үткәрәсезме форумда дип язган Инзилә Хусаинова. Дөресен әйткәндә, әлбәттә мастер-класслар, остаханәләр, дәресләр үтәчәк, алар сәләт телдә дә үтәчәк, форумнарда үтәчәк. Без бит барыбыз да телләргә, белемгә, фәнгә тартылып үсәбез, шуңа күрә бездә әлбәттә булар барысы да булачак. Менә монда сорау бар, ничә телдә сөйләшәсез дигән. Димәк, мин үзем 5 телдә сөйләшәм. 5 телне беләм, ләкин сөйләшәм 4 телдә. Ул да булса татар теле, рус теле, инглиз теле һәм төрек теле. Türkçe çok güzel konuşuyorum arkadaşlar yani. Türkçe'de konuşabiliriz. Evet, будут ли носители языка на смене преподавать? Это наша основная задача, мы над этим работаем. Без моның өстендә эшлибез, һәм инде әлбәттә безнең зур теләк һәм шулай булырга тиеш тә һәм булачак та дип уйлыйм. Безнең шулай ук аланда безнең белән чит илдән килгән сәркешләр, яисә студентлар булачак. Өченче форумда буласызмы дип сорыйлар. Сәләт тел аланы шулай ук форумда булачак һәм үзем дә булачакмын. Өченче сменада бассейн будетмы дип сорыйлар. Сәләт тел аланында бассейн бар. Һәм шуны да әйтәсем килә, Бумажник базасында бик тәмле ашаталар. Ярый, дуслар, димәк, ниһаять без барлык баш җитәкләр белән дә таныштык. Барлык сорауларны да бирдек. Әгәр дә сорауларыгыз калган булса, сез аларны барысын да баш җитәкләргә сорый аласыз. Һәм инде, дуслар, хәзер нәрсә була дигән бер сорау бар, һәм мин аңа җавап бирәм. Димәк, дуслар, без бүген зарядка ясадыкмы? Ясадык. Төшке аш булдымы? Булды. Дәресләр булды. Хәзер шигырьләр бераз соңрак булачак, җырлар бераз соңрак булачак. Хәзер без барыбыз да биебез. Чөнки бездә бүген кунакта Венера апа Галимова, хореограф куючы, югары категорияле педагог, Площадь Свободы фестиваленә нигез салучыларның берсе, Индиго Kids төркеме җитәкчесе, ел укытучысы һәм Йөрәгемне балаларга бирәм конкурслары лауреаты. Һәм дөресен әйткәндә, Венера апа ул безнең якын дустыбыз, Сәлкеш Әйдаман баш җитәк. Мин аны Рухият аланынан да хәтерлим. Венера апа һәр вакыт безнең белән. Һәм инде хәзер мин сүзне эфирны тапшырам Венера апага. Әйдәгез, рәхәтләнеп биеп алыйк, дуслар. Барызгада салям, всем привет. Меня зовут Венера Галимова, и это мой мастер-класс Contemporary 2 на 2. Почему наш класс называется именно так? Потому что 2 на 2 метра – это, наверное, максимальное количество свободного пространства, которое у вас есть сейчас дома. И мы сегодня с вами попробуем за 35 минут усвоить основные принципы современного танца.
Мы, наверное, не успеем с вами выучить какую-то танцевальную комбинацию, потому что, во-первых, я вас не вижу, и мне сложно будет с вами контактировать, вас как-то исправлять. Но мы сейчас сделаем такую динамическую импровизацию, полностью разогреем наше тело, немножечко потанцуем, и на основе вот этих движений, этих знаний, инструментов вы сможете сконструировать свой танец, потому что я считаю, что каждый человек, обладая танцевальными способностями, вне зависимости от хореографической подготовки, возраста и так далее. И сегодня есть отличная возможность потанцевать, несмотря находитесь вы на кухне, в спальне или в гостиной, или, может быть, вы сейчас находитесь на природе. Я буду рада стать проводником в мир современного танца сегодня с вами. И очень буду рада позже увидеть ваши танцы в Инстаграме с отметками нашего официального хэштега. Итак, с чего мы с вами начнем? Мы начнем с самого низу, с ног до верха. Да? Мы будем идти постепенно, от медленного к быстрому. Чуть-чуть, если у вас есть, потом будут вопросы, вы можете мне написать мне в Инстаграме. Я очень буду рада, меня очень легко найти. И мы начинаем. У нас мало времени, поэтому не буду отнимать его. Музыку можем мне подать. Да, музыка у нас будет фоном идти, мы на нее не ориентируемся, она просто для настроения. И начинаем мы с вами с стоп. Стопы – основа, на самом деле, нашего движения, наша связь с полом, с землей и вообще наша основная основа, да, если так говорить. Мы переходим к носочкам, да, начинаем, вернее. Мы начинаем именно продавливать каждый наш палец, переходим в вес, отдаем, чувствуем. Попробуйте именно подвигаться ими так, как вы никогда не двигали. Пока акцент только на стопы, мы переходим, да, то есть колени, бедра, грудная клетка, они максимально только отзываются. Ведущий у нас является стопы. Мы делаем ролевые хорошие, уходим на пятки. Еще выше. И чувствуем на все 5 пальцев на наших ногах, да? Вес полностью отдаем на пятки. И максимально мы с вами попробуем на пальцах. Максимально голова у нас тянется наверх. Голова – это воздушный шар. И опускаемся, переходим на пятки. Все пространство, которое у вас есть, мы сейчас используем. Ага, хорошо. Может быть, у меня, конечно, побольше чуть-чуть, чем 2,2, но я думаю, что у вас тоже будет пространство. Хорошо. И мы переходим на внешние стороны наших стоп. Угу. Еще. Хорошенько. Молодцы. И мы переходим на одну сторону, мы ставим на внешнюю, да, а вторую на внутреннюю. Колени выключены. Вес отдаем, чувствуем. И через мягкие колени переходим в другую сторону. И раз, 2, 3, 4. Еще. Раз, 3, 4. Еще. Раз, 2, 3, 4. Хорошо. И мы переходим только на внутренние. Попробуем. Это не очень удобное и привычное для вас положение, может быть, да? Но оно очень интересное. И потом оно в импровизации нам тоже пригодится. Пробуем перемещаться только на внутренних частях наших стоп. Угу. Хорошо. Я уверена, у вас получается, потому что я на самом деле первый раз веду без зрителей онлайн. Для меня это очень интересный опыт, поэтому я думаю, что у вас там все хорошо получается. Молодцы. Высокие полупальцы, выключенные колени. И мы не отрываем стоп, перемещаемся по всему периметру. Метр на метр, 1,5 метра, может быть, у вас, да? Может, 2. Хорошо. И теперь мы между собой миксуем все положения наших стоп. Это и внешние, и внутренние, это и пятки, это и полупальцы. Пробуем новые завороты. Заворачиваем наши стопы вовнутрь, такой косолапый медведь немножечко, да? И переходим вперед, назад.
Еще. Вперед. Назад. Хорошо. И мы переходим к коленям. Колени разные стороны у нас уходят. Правое колено ведущее и обратно. Левым коленом, может, у вас зеркально получается, вы делаете в своем ритме. Правое. Заворачиваем. Левое. Хорошо. И мы все время пальцы чувствуем, да? И раз. Добавляем стопы. Два. Еще. Раз. Поднимаем себя. Два. Хорошо. И переходим во вторую позицию. Вторая позиция, это она чуть-чуть шире. Да? Ага. И делаем такую восьмерочку. Маленькими движениями восьмерка. Раскрываем наш таз. Тазобедренные суставы разрабатываем. Хорошо. Руки пока свободно. Сейчас поработаем только с нижней частью. Передвигаемся. И опять переходим к тазу, да, то есть максимально мы раскрываем. Работаем стопы, колени, таз. Ага. Все движения должны быть максимально рисовать какой-то некий круг. Круг, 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 круг. Не останавливаться. Мы пока работаем в таком режиме плавно. Хорошо, и переходим к грудной клетке. Максимально достаем грудную клетку наверх и продавливаем. Еще наверх. Продавливаем. Еще. Продавливаем. Еще. И такая маленькая волна появляется, да? Через грудную клетку. И дышим. Оп. И назад. Оп. И назад. Оп. И назад. Еще оп. Назад. И маленькие движения, как будто маленький шарик от пинг-понга, да, у нас находится внутри. И мы работаем сверху. Раз, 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 раз. Маленькие движения. Все свои мышцы внутри, ребра, грудная клетка. Мы все через них проходим. Еще. Раз, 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 раз. Еще. Ага, хорошо. И продолжаем в этом же ритме. Грудная клетка, таз, колени, стопы. Пробуем новые позиции. Все пространство заполняем своим танцем. Вторая позиция, да? Четвертая, если вы знакомы. Еще. И переходим к рукам. Руки работают симметрично у нас. Импровизируем, но симметрично, да? Насколько мы можем находиться новые какие-то позы, позиции, да? Акцент на руки. Раз, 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 раз. Ага. Кисти, пальцы. Внимание на пальцы рук. Еще. Каждый палец раскрываем и чувствуем воздух между ними. Воздух. Все пространство. Руки максимально асимметрично. В разные стороны двигаются. И тело дышит. Еще в разные. И максимально близко к сердцу. Максимально далеко. Близко к сердцу. Максимально далеко. Близко к сердцу. В разные позиции. Хорошо, и работаем только головой. Голова, она, в принципе, не имеет каких-то больших функций, но мы пытаемся ею найти новые пути, как будто пытаемся все время куда-то поднырнуть.
за ухом, за носом, за подбородком. Работаем подбородком только сейчас. Круги могут быть плоские, объемные. Могут рисовать 8, да? И переходим к правому уху. Насколько мы можем низко за ухом пойти? Высоко. Круг. Еще. И переходим на левое ухо. Тело при этом все время делает какие-то круговые движения. Если мы чувствуем, что за левым ухом, насколько мы низко можем идти, да, аккуратно в пол уходим. Ага. И за носом. Нос у нас рисует сейчас линии, только линия нос рисует. Как в игре, да? Рисуя, нам нужно, чтобы мы не попали ни в какую. Еще. Раз, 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 раз. Разные пути. Хорошо. И у нас кисти тоже рисуют какие-то геометрические. И мы идем. Раз, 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 раз. Кисти, рука. Достаточно угловатые движения. Оп, хоп, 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 хоп. Еще. И мельче, еще быстрее. Раз, и 2, и 3, и 4, и 5, и 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дышим. Глубокий вдох. Выполняемся. Выдох. И переходим на левую кисточку сначала. Кисть рисует у меня. Еще. Оп, оп, оп. Еще. Развиваем ритм. Максимально далеко. Максимально близко. Еще. Подключайте локоть. Увеличиваем скорость. Раз, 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 раз. И растягиваемся максимально. Мы двигаем. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, как жвачка. 7. И на 8 складываемся. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Максимально маленький. Еще на 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Используем вот этот момент как для растяжения. 6, 7, 8 и собираемся. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и на 4. Раз, 2, 3, 4. На 4 собираемся. 2, 3, 4. На 4 собираемся. Раз, 2, 3, 4. Собираемся. 2, 3, 4. На 2. Раз, 2. Собираемся. Раз, 2. Раз, 2. Раз. Маленький. Раз, 2. Раз, 2. Хорошо. Можете музыку чуть-чуть потише. Ага, смотрите. По поводу рук. Как у нас работают руки и ноги. Руки и ноги у нас не растут из плеч и отсюда, да? Руки у нас растут и ноги вот из сердца, да? Давайте назовем так. Вот здесь из центра, да? Мы вытягиваем, как лучи, наши руки, ноги. За счет этого мы удлиняемся. Даже такие маленькие, невысокие, как я, да? 1,50 м, 55 мне рост. Мы можем максимально казаться длинными на сцене, да? Удлиняемся. Это за счет того, что нам сначала нужно представить, как моя нога и моя рука уходят отсюда, как луч. И, конечно же, шея и голова тоже тянется наверх. А при этом таз наш тяжелый.
он у нас приземляется. И за счет этого у нас вытягивается позвоночник. И мы кажемся длиннее, легче и упругими. Вот, вы должны понимать, сейчас, когда мы будем делать следующее упражнение, вот с такой мыслью, фокус на это, да? Мы работаем теперь с правой рукой только. Представили, что рука у нас как змея. Отдельно от тела. Максимально вытягивается. Максимально мы ее растягиваем, вытаскиваем из разных. И все мое тело откликается на это. Но не сильно. Хорошо. Вытягиваем теперь правый угол. Вытаскиваем свою руку отсюда. Вытаскиваем. Еще максимально. Сброс. Хорошо. Еще работаем. Да, работает. Она принимает какие-то неудобные, может быть, положения. Вытягиваем в левый угол. Тянемся за левый угол и сброс. Сброс, рука идет и оп. Сброс, тяжелая рука. Еще раз. И бам. Еще. И бам. Хорошо. Переходим на левую руку. Работаем. Левая рука. Неудобное положение может быть. Это какое-то, да? Каждый сделайте по своим возможностям. То есть форсировать не надо. Если вы первый день сейчас занимаетесь, по максимуму. И тянемся в левый дальний угол. Вытягиваемся. То есть он таз на месте, только вверх откликается. Тянемся максимально и сброс. Тело отреагировало. Еще работаем с левой рукой. Рука отсюда идет, да? Еще разные позиции. И тянемся вправо, вперед. Все мое тело сопротивляется. Сброс. И сброс. Другой тело. Сброс. Переходим к ноге. Освобождаем сустав правой ноги. Раскрываем. Какие-то позиции, может быть. Если, может быть, даже успеем сегодня что-то выучить с вами. Небольшую комбинацию. Максимально мы ее далеко тянем. И к себе. И левая нога. Стараемся, чтобы на пальцах у нас тоже не было натянутой стопы пока, да? Расслабляем, чтобы воздух был между пальчиками. Как будто все исследуем именно этими пальцами. Ага. Еще разные позиции. Разная нога. Максимально тянемся в угол. Тянемся и оп, падение. Хорошо. Теперь у меня работает правая рука и левая нога. Они отдаляются, соединяются. Отдаляются, соединяются. Отдаляются, соединяются. Хорошо? Еще. Оп. Работает теперь левая рука и правая нога, да? То есть нам нужно связь эту поймать. Они отдаляются, соединяются. Отдаляются. В этот момент вы должны чувствовать натяжение, вытяжение, да? Ощущение, что у вас нога и рука выходят из своих вообще краев, то есть за пределы вашего дома. Левая рука, правая нога. Соединяются, отдаляются, соединяются, максимально отдаляются, соединяются, соединяются.
разные позы, да, не могут? Отдаляются. Хорошо. Ну, продолжаем с этим движением танцевать. Не забываем руку, голову, таз, колени, кисти. Все в таком едином потоке. Круг, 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 круг. Еще. Не забываем про руки, ноги. Используем все упражнения, которые мы прошли. Полупальцы, внутренние стороны стоп, плие раскрывается, которое. И попробуйте запоминать то, что вы делаете. Если есть возможность, поставьте свой телефон на запись сейчас и посмотрите потом, что получилось. Я уверена, что вы даже сами не ожидаете, насколько вы интересно двигаетесь. А исходя из того, что вы потом снимете, вы можете уже воссоздать те движения и отправить мне, можно лично. Я с удовольствием на вас посмотрю. Продолжаем двигаться. Симметрия, асимметрия, вытяжение. Еще. Не забываем поднимать тоже ноги. Не бойтесь. Пусть это будет такая позиция, пусть это будет вот здесь. Но попробуйте что-то новое. И поехали, скользим по своему пространству. Руки добавляем. Дышим. Обязательно дышим. Откройте окно, если вам жарко чуть-чуть. Но не переставайте в потоке. Поток. Раз, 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 раз. Все время. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. И мы танцуем максимально медленно. Прям прожимаем все. У кого-то жвачка. И думаем, где, что у меня сейчас главное. Что является ведущей. Раскрываем максимально. Не контролируем, просто будьте путешественниками в своем теле. Не надо ничего придумывать и делать какие-то знакомые движения. Просто медленно, тягуче танцуем. Вытягиваем каждую свою позвоночность. Микродвижения какие-то, которые вам не были до этого знакомы. И сейчас мы начинаем двигаться, как будто резко какой-то электрошок, да? Оп, резко, раз, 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 раз. Быстрей, быстрей. Под холодным душем. 2, 3, 4. Мелко, мелко движение. Хоп, хоп, хоп. Как будто вы от чего-то урываетесь. И максимально опять вязкие. И дышим. Максимально доходим до середины зала, до середины вашей точки. Делаем вдох. И выдох. Опускаемся. Голова висит, руки достают пол, колени вытянуты максимально. И чувствуем, как наш таз, наш копчик тянется в потолок. Голова висит, головой говорим нет, головой говорим да. И поднимаемся наверх. Аккуратно. Ага, колени мягкие, ручки наверх вытягиваем. У нас осталось буквально 4 минутки. И мы с вами чуть-чуть потянемся, да? Вытягиваем свою сторону полностью. Не бросаем бедро. Очень важно.
Хорошо. И дышим все время. Вытягиваем, чувствуем вот именно здесь. Тут может быть чуть неприятно, да? Это из того, что у вас не так, это у всех там так. Не пугайтесь, что там что-то у вас может сложилось, да? Похрустело, может быть. Аккуратненько, руки вперед. Садимся в плие. Ага. Руки поставили чуть-чуть вперед. Ножками назад. Треугольничек, собака морда вниз, может кто-то знает, да? И прижимаем пяточки к полу. Да, стоим в таком положении. Подходим, поднимаем правую ногу наверх. И чуть-чуть с ней тоже потянули ее. Можно полупальчики встать. Брос. Аккуратно. Поднимаемся наверх. Вдох. Ручки назад сложили. Ага. И опять вниз. Раз, два, три, четыре. Ножками назад. Сделали собаку морду вниз. И левую ногу наверх. И аккуратно подходим. Спокойно дышим. И в таком маленьком движении потанцуем еще чуть-чуть. У нас осталось. И посвятите танец своему телу с благодарностью о том, что мы сегодня хорошо с ним подвигались. И просто переходите в какой-то свой танец, не слишком быстрый. Просто отдайте энергию, которая у вас есть, которая собралась, пока мы сидим дома. И потихонечку мы начинаем такой. Быстренько. Начинаем трясти. Чувствуем, как у нас прям за всем моим телом кисти. Проверяем, если у вас плечи гуляют, это хорошо. А если вы вот так прыгаете, это нехорошо. Расслабься. И еще быстрее. Еще. И как шар. Выдыхаем. Еще. И еще маленький. Старайтесь не высоко прыгать, а именно мелко. Раз. И как шар. Заканчиваем потихонечку. Сейчас вы потихонечку опускаетесь на пол. Аккуратно. Восстанавливайте свое дыхание. Руки в сторону, ноги в сторону. Закрываем глаза. Наше тело уже не двигается, но потихонечку до сих пор чувствуем это движение внутри. Какая-то энергия, да, которая не останавливается, которая постепенно будет впухать. Постепенно, да, мы за ней следим. Фокус. Тело наше тяжелое, руки тяжелые, ноги тяжелые. Прям чувствуем свой вес. Дышим. Закрываем глаза. И буквально минут 3-4 мы приходим, возвращаемся, успокаиваемся и продолжаем дальше участвовать в нашем замечательном форуме. Свой танец вы можете прислать опять-таки в Инстаграме, Салет онлайн, я так понимаю, да, наш официальный хэштег. Поэтому я очень буду рада, если мне тоже отметите Венера Галимова. И надеюсь, с вами скоро со всеми встретимся летом на форумах, в лагерях. Желаю вам всем хорошего вечера и передаю слово нашим ведущим. Всем пока, до скорой встречи.
Demek dostlar, barızga da selam. Men endi sizni sog'inib ulgurdim. Aligina bizning uchun Venera Pagalimovadan mine degan master-klass bo'ldi biyu bo'yicha. Men darsingni aytganda shunda o'tirib o'zim de qabatladim qay bir harakatlarni. Menga bek yoshadi, tag'in bir topqir bek zo'r rahmat senga Venera opa. Demak do'stlar, agarda xatirlaysiz ekan, bizning ko'pdan tugilgina turi efir bo'ldi bosh yetaklar bilan. Hamda Timur Abinazarov Bulg'ar tugan til olani bosh yetagi bir Толстовка bo'lak etasi edi. Bizning bu yarışda jindi Alsuxon nickname'li bugungi qatnashuvchi Alsu, biz seni uchun ko'ngildan tabrik etamiz. Sening bilan Timur abi ilmtaga kirir ham bo'lakni senga topshirir. Demak do'stlar, soat 5:31 minut. Demak hozirgi vaqtda olanlarda shaxmatlar yarishi bor. Ham endi shuni aytasa kerak, agarda siz shaxmatlar yarishini qaraysiz kelar ekan, qo'shingiz bizning Salat Official Instagram akkauntida onda bir siltama bor, ссылка. Shu siltama bo'yicha o'tsangiz, siz naq mana shaxmat turnirini ilagasiz. Kimlar endi Salat kishlarida qatnashirga tilaykim, shi'rlar tinglarga tilayman, sizni o'zim yonimda qoldirishga chaqiram. Demak do'stlar, bizning boshlana hozir shi'riy battle, ozgina anlatib ketam narsasini ul. Biz bunda hozir turli shi'rlar o'qiyashaqmiz. Ham endi shulay bizning bilan birga salkishlarda, aydamonlarda qo'shilib shi'rlar o'qiyashaq. Ham endi boshlar oldindan shuni aytasim kelar, men o'zim shi'rlarni beqata yarataman. Ham shuni aytasa kelar, shi'rlar yozamda. Ham bir topqir mendan ko'pgina do'stlarim so'raylar, narsa u Salat deb. Ham albatta men bu savolga javob bera olmayman. Salatul lager deb esa, Salatul forum deb. Bu bir ikki so'z bilangina Salatni anlatib bo'lmaydi. Shunga ko'ra fikr kelganingda Salat turida bir shi'r yozirga deb. Ham men uni yozdim, bir necha topqir Salatda o'qiganda bor. Ham endi hozir Salat kishlari sharasini boshlab, o'zimning shi'rimni sizga taqdim etam. Yıldız topdim. 8 tojli. Yoqdi shunday hamshin, kuchli. Yashayanda umid berib kishilar turli tisli. Aql ham ruh ham til gina tugil. G'oyla. Menim do'stlar osh bo'lsinga birga bo'lsin javob bera. Bo'lsin birga, bo'lsin birdan, bo'lsin Salat ham biz bo'liq. Biz bo'lmasak da Salat bo'lsin. U yashasın, salkishlar kelsin, alamlar ko'tarilsin, shamshiklar o'tkazilsin. Shamshiklar o'tkazilsin, opalar, abular ularga ayratsin, bu muhit mu'jiza. Bu muhit ulsin, Salat ulsin, Salat ul biz. Salkish, mana senga mizgil, onu saqlay bil. Ham ul mizgil ul do'stlar seni saqlar. Bizning Salatda do'stlar tabulu albatta bek ko'ngilli, ham bilgili. Ul arkadaş mangilik. Menikilar da munda bugun yaqoramiz hali 10 yil o'zda, balki 11 biz bilarda baribir. Biz qaytdik ham qoldik. Kimdir keldi ham ketdi, lekin biz qaytdik ham qoldik. Salkish, aydamonini unutma. Ul yarata seni. Tinla ertagan kishin ul senin. Asin aniqi. Tug'an bo'lirga kerakmi taniqliq. Men bo'la olmam aydamon, men bo'la olmam yangadan, lekin siz abilar, apalar siz hozir bor. Bor ham bir anga borisin. Aql bir ruh bir til gina tugil. Muhabbat. Ham kuzat. Nishik Salat tuwa, nishik tuwa buwa, g'ayrat, sabo, bulg'ar, ruhiyat, ravshan, aznaqa, izgilar, qondirkul, bigilma, bilar, Sholli, Batir, Samara, Avstraliya, Kanada. Rahmat Salat. Sen yaratdin. Silisimni silatdin, kurasimni ko'rsatdin men Salatdan. Ham ul baratik aql, ham ruh, ham til gina tugil. Ul bir g'alam. Biz yıldızlar. Yoqdi shunday. Hamshin. Kishli. Kiysak da kiyim turli tisli birga ko'rdik bu dunyoning 8 tisin. Forum tamam, tishar alam, asarkishlar ilarina qaytib ketar, lekin bilar yolg'iz qolmas. Qolir bizning o'ylarda, fikrlarda, yuraklarda baribir tilak. Aylanib qaytsak edi tezroq. Bilarima, Salatima, salkishima. Rahmat. Bek zo'r rahmat do'stlar. Demak, tinglovingiz uchun, bizning bilan bo'lganligingiz uchun bek zo'r rahmat. Buyuk so'zlar deb yozilarimda prosta lучше deb yozganlar, bek zo'r rahmat sizga. Demak do'stlar, hali bu shi'r bilangina to'xtalib qolmaymiz. Bizning bugun shulay o'z shi'rlarini, esa yaratgan avtor shi'rlarini o'qirga tilak bildiruvchilar ko'p. Ham endi naq hozir biz turi efirda ular bilan tatashib, ularning da shi'rlarini tinglayashaqmiz. Ham endi birinchi bo'lib shulay Salat til olanining aydamoni Shamgulina Elvira opa bilan uchrashuv bo'lacak. Ham Elvira opa bizning bilan birga. Salam Elvira opa. Salam Tahir abi, salam bizni qarovchilar. Men shod cheksiz sizni shu motor sharada salamli oluvma. Barig'izga da
Яхшы кәеф теләп, сезнең белән мин исәнләшәм. Бик зур рәхмәт, без дә сине күрергә бик шат. Димәк, Эльвира апа, эфирны сиңа тапшырам, рәхимет һәм сүз синдә әлбәттә. Тамыркат, сәламлим. Минем исемем Эльвира апа. Инде Таһир абый әйтеп узганча, мин шулай ук шигырьләр язам, иҗатка гашыйк кеше. Һәм хәзерге вакытта сезгә минем Илдар Юзеевның Мәхәббәт поэмасыннан үзек сөйләп үтәсем килә. Рәхим итеп тыңлагыз. Мәхәббәт дип әйтү белән беләм, яңа җыр көтәсе җырчыдан. Мәхәббәт ул телдән төшми торган иң борынгы моңлы җыр сыман. Уй хисләрнең иң җылысын алып, саф дөньяга карап юл тотам. Шатлыклар да очрар, кайгылар да, һич куркытмый юллар газабы. Бармы җирдә мәхәббәтнең башы, бармы мәхәббәтнең азагы? Иң беренче җиргә кемнәр туган? Иң беренче кемнәр яраткан? Таһир, Зөһрә, Ләйлә, Мәҗнүннәрнең сөю җырын кемнәр тараткан? Беренчеләр, башлап сөючеләр, Әдәмме син, әллә Һавамы? Без бүгенге сөям диючеләр, сезнең мәхәббәтнең дәвамы. Бик зур рәхмәт, әфәрин, бу чыннан да бик рәхәт булды бу шигырьне ишеткәч, Эльвира апа, син шундый матур, шундый елмаючан һәм мәхәббәт турында сүзләр сиңа бик каты килешә. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт, Таһир, сүзләрегез өчен рәхмәт. Мин дә барлык форумыбызның катнашучыларда сиңа рәхмәт дип әйтәбез һәм тагын тиз арада сәләт телдә күрешербез. Шулай бит, Эльвира апа? Амин. Алла бирсә, күрешкәнчә кадәр әле бу күрешү соңгысы түгел. Әлбәттә. Бик зур рәхмәт, Эльвира апа. Без синең белән әлегә сау булашабыз. Хәерле кичләр. Хәерле кич, сау булыгыз. Күрешербез, Эльвира апа. Димәк, дуслар, кызганнан кыза бара бу сәләтле кичләр. Димәк, башта бию иде, хәзер шигырьләр һәм инде бераздан безнең хәтта фатирник та башланачак, аның алдыннан әле интеллектуаль турнир да булачак. Дуслар, бүген программа чыннан да бик тыгыз, бик эчтәлекле. Хәзер инде без дәвам итәбез шигырьләр буенча һәм шулай ук безнең сәркешләр дә, әйдәманнар да бар бүген шигырь ясаучылардан. Һәм киләсе булып без эфирда көтәбез Харасова Гүзәл, Биләр каласы. Шуңа күрә биләрләр, әйдәгез, алма жәлләмибез. Монда комментарийларга алма җибәрәбез. Гүзәл, син иң шәбе дип язабыз һәм Гүзәлгә телибез уңышлар. Димәк, Харасова Гүзәл, Биләр каласы тиздән безнең белән эфирда булачак. Һәм инде шундый сорау бар иде. Әлегә без Гүзәлне көткән арада шундый сорау бар. Ничек узды сезнең контемп дәресе? Ничек узды сезнең контемп дәресе һәм гомумән ошадымы ничек сезгә бүгенге программа? Бу сорауга җавапларны яза аласыз комментарийларда һәм инде Гүзәл безнең белән. Сәлам. Ничек хәлләр, Гүзәл? Вакытта Биләр каласыннан Харасова Гүзәл, рәхимет, безнең хәзерге вакытта сәләтле кичләр чарасы бара һәм инде без шундый уңайлы рәсми булмаган форматта үзебез яраткан шигырьләрне сөйлибез барлык катнашучыларга да. Шуңа күрә сүзне озакка сузмыйча аны сиңа тапшырам. Рәхимет, Гүзәл. Ул шигырьне Абдулла Тукай язды. Туган авылым дип атала. Тау башына салынгандыр безнең авыл. Бер шишмә бар, якын безнең авылга ул. Улыбызның ямен, суы тәмен беләм. Шуңа күрә сөям, җаным, тәнем белән. Ходай шунда җан биргән, мин шунда туган. Шунда әүвәл Коръән аятын укыган. Шунда белдем Рәсүлебез Мөхәммәдне. Ничек михнәт, җафа күргән, ничек торган. Истән чыкмый минем монда күргәннәрем. Шатлык белән уйнап, гомер сөргәннәрем. Абый белән бергәләшеп кара җирне, сука белән йөртеп йөргәннәрем. Бу дөньяда бәлки күп нәрсә күрем. Билгесездер, кая ташлар мине бу тәкъдирем. Кая барсам, кайда торсам, нишләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туган җирем.
Әфәрин, Гүзәл апа. Димәк, мин ышанам, Гүзәл апа, хәзерге вакытта барысы да мониторлар каршысында сиңа алкышлый, һәм мин үзем дә алкышлыйм. Әфәрин, бик зур рәхмәт. Һәм инде Гүзәл апа, без синең белән саубуллашмыйк, берничә сорау бирим әле сиңа. Гүзәл апа, син быелны барасың Биләр каласына, дөресме? Әйе, бик дөрес. Яхшы, әйдаман булып, ничәнче тапкыр барасың Биләр каласына? Ни өчен Биләр каласы? Беренче тапкыр барам. Мин Сәләт Биләрдә булганым юк иде, шуңарга мин яңалык эзләп Сәләт Биләр аланына заявка тутырдым һәм айдаман булырга әзер инде. Шәп, мин сине чын күңелдән котлыйм, Биләр каласына баруың белән һәм уңышлар телим әйдаман эшендә. Бик зур рәхмәт, тагын бер тапкыр Гүзәл апа, киләсе очрашуларга кадәр хәерле кичләр. Хәерле кич. Пока-пока. Димәк, дуслар, шәп, сезгә ошыймы шигырьләр, языгыз әле комментарийларда. Монда менә язалар, барыгызга да сәлам, потому что Биләр каласы самый крутой дип язалар. Күп кенә алмалар бар безнең хәзер. Не алан жара дигән хэштег бар. Хәтта хэштег дигәндә мин искә төшерәм, бүген безнең хэштег бар, ул да булса Сәләт онлайн. Шуңа күрә төрле контент биюләрне, шигырь сөйләүләрне Instagramда сториска куя аласыз безнең хэштег белән. Димәк, дуслар, безнең бүген тагын әле шигырь укучылар булачак. Без алар белән шулай шигырьләр укып, сөйләшеп алырбыз. Һәм инде киләсе булып без көтәбез Сәләт Яршаллы аланыннан Алимова Эльвина. Һәм инде Сәләт Яршаллы, сез мондамы? Сездән комментарийларда 2 хәреф көтеп торам. Ул да булса Я хәрефе һәм Р хәрефе. Яр, димәк, Яршаллы, тиздән без элемтәгә керәбез Эльвина белән һәм шигырьне укыячак. Шигырь сөйләячәк безгә Эльвира, аны тыңлыйбыз. Димәк, әйе. Һәм инде Эльвина безнең белән туры эфирда. Сәлам, Эльвина апа. Сәлам, Тахир абый, сәлам. Ничек хәлләр? Бик шәп, сезнең хәлләрегез ничек? Яхшы, туктар, мин сине күрергә шундый шат, рәсемне әйткәндә күптән күрешкән юк иде. Бик зур рәхмәт безнең белән булуың өчен. Димәк, без шигырь укыйбызмы? Әйе, әлбәттә. Нинди шигырь укыйбыз? Шәүкәт Галиевның әсәрләреннән. Хәзер исеме шырым. Бик каушыйм. Барысы да сәләтле, барысы да үзебез белгән сәркешләр әйдәманнар. Шуңа күрә, алайса мин сүзне озатка сузмыйча гына сине тынычландырып сүзне сиңа бирәм. Рәхим ит. Әйе, әйдәгез. Шәүкәт Галиев, утыр әле яннарыма. Шәүкәт Галиев. Оныт мәшәкатьләреңне, оныт инде беразга. Чәчләремне сыйпап, бер иркәлә, бер назыла. Утыр әле яннарыма, ял булсын җаннарыма. Йөзләреңә төбәп карап бер килә сөйләсем, бер килә иркәләнәсем, бер килә сөясем. Утыр әле яннарыма, ял булсын җаннарыма. Күзләремә ашыгып кына салкын карап үтмәсин. Өстәп тор сөю ялкынын, гөл өститер, бетмәсен. Утыр әле яннарыма, ял булсын җаннарыма. Тамам. Бик зур рәхмәт, Әфәрин, алкышлыйбыз барлык катнашучылар белән бергә. Яршаллы командалары иң шәпләре дип язалар монда. Опять плачу Эльвина апа дип язалар, ләкин бу күз яшьләре, әлбәттә, бәхет күз яшьләре дип уйлыйм. Эльвина апа, син интекә, лучший шәп. Эльвина апа, сине бик каты яраталар барысы да. Яраталар һәм көтәләр Яршаллы аланында. Дөресен генә әйткәндә, менә бу шигырь турында утыр әле яннарыма, ял килсен җаннарыма дип әйтелә бу шигырьдә. Бу бик актуаль миңа калса, чөнки хәзерге вакытта күбебез дистанцион форматта гына күрешә алабыз, ләкин тиздән җәй җитәр һәм без барыбыз да Биләрдә күрешеп, бергә бер-беребезгә ял күрсәтербез әлбәттә. Бик зур рәхмәт, Эльвина апа, мин сиңа Яршаллы аланда шәп итеп кыздырыгыз бу елны. Бу Яршаллы аланы шәптеме? Әйе. Шәп. Алайса телнеке менә мондай булачак, ярыймы? Ярый, рәхмәт бик зур, Эльвина апа. Хәерле, сәләтле кичләр сиңа. Рәхмәт сезгә дә. Хәерле кичләр. Димәк, дуслар, һәм без дәвам итәбез безнең сәләтле кичләрне, дәвам итәбез шигырьләр укуны һәм монда Яршаллы корабликлар җибәргән безгә. Әйе, шәп. Әгәр дә сорауларыгыз булса, бу әйдәманнарга сез аларны шулай ук яза аласыз, чөнки шигырьдән соң бәлки безнең берничә вакыт булыр һәм без бу сорауларны бирербез. Ярый, бик зур рәхмәт һәм инде без алга таба барабыз. Киләсе булып без көтәбез Сәләт Азнакай аланыннан Фәхриева Илнарны.
Димәк, сәләт Азнакай аланы әзерләнегез. Әзерләнегез. Безнең комментарийларда Илнарга поддерживать итәргә. Әйе, дуслар, димәк, берничә секундтан, берничә минуттан безгә тоташачак Фахриева Илнара сәләт Азнакай аланыннан һәм инде без дәвам итәчәкбез сәләтле кишләрне. Ә сез гомумән шигырьләр яратасызмы? Кемнәр шигырьләр яза? Идегез комментарийларда моның турында да бераз сөйләшеп китик. Әйе, күп кенә йөрәкләр күрәмендә, күп кенә йөрәкләр осталар бистәсеннән гайрәт аланы иртә белән ничек башлады гайрәт дип язырга комментарийларга шулай ук дәвам итә. Әфәрин сезгә, энергиягыз бик күп. Кулдаш дип язалар монда. Күренә барысы да бик каты сагынган сәләтне, сагынган җәйне, аланнарны һәм инде тиздән күрешәбез, дуслар. Тиздән күрешәбез, чөнки җәй инде бераздан килеп җитәчәк. Менә монда Данис Мош дип язганнар, сабак кыздыра дип. Дөресен әйткәндә, минем исемлектә дә Данис исемле бер егет бар, һәм ул да бүген, ул да сәләт саба аланыннан, һәм ул да шигырь сөйләячәк. Ләкин аңа кадәр без әле көтәбез сәләт Азнакай аланыннан Илнарны. Илнар апа лучший кулдаш дип язган безгә Рөстәм абый Гарифянов. Димәк, Илнар апа безнең белән элемтәдә. Сәлам, Илнар апа. Хәлләр әйбәт, шәп, сездә ничек? Шәп. Сине күрдек, тагын да яхшырак булып китте. Димәк, яршаллы түгел Азнакай. Азнакай аланын әйдаманы шулай бит. Шәп, әйдә без синең белән соңрак сөйләшербез. Әлегә энергия булган чакта шигырьне сөйләп калык, шулай бит. Алайса мин бер сүз дә әйтмим, сүзне сиңа тапшырам. Рәхмәт, Илнар апа. Бүген мин сезгә Габдулла Тукайның Га дигән шигырен укып җитәм. Так, башлыйбыз. Шагыйрем, кыдсиятең булсын синең, күңелеңдә сер. Дөньядан шагыйрь икәнеңне яшер, дустым, яшер. Белмәсеннәр, кайсы җирдән агыла бу кыдрәтең. Син латиф төннәр кеби, күрсәтмәгез чын сурәтең. Һәр вакыт, һәр җирдә син башка киемнәргә төрен. Я җүләр бул, я мәзәхче бер кеше төсле күрен. Бирмә сер һичкемгә. Сөйләшсәң сөйләш өстән генә. Көл. Караңгы йөз бирү анчак килешмәстән генә. Читкә бер, сүз килсә каршыңда шигырьләр бабына. Иптәшең шагыйрь генә бассын аяк михрабыңа. Итмә үз тормышыңны, тап башка җиһан, башка хаят. Дөньяның бу шау-шуы шагыйрьгә чит, шагыйрьгә ят. Кем генә булсаң да бул, юк ансына һичбер сүзем. Тик сүзем шулдыр сиңа. Саклан булудан үз үзең. Бел килешмидер сиңа бу вак мәгышәт, вак тормыш, чөнки мәңгегә оча алмас йортта күп асралса кыш. Фәйзе бакый, таҗы шагыйрь мәңгегә булмас сиңа. Ваксынып син төшсәң, алтын шалтырау астына. Баш име, зур син бу атна, җанлылар дөньясына. Падишаһ син, бик кирәксә, баш исен дөнья сиңа. Таш йөрәкләр кырсалар күңлеңне, түз, эндәшмә. Булгасыннар әйдә, зәмзәм чишмәсен. Вау, бик зур рәхмәт. Әфәрин, Илнар апа, бу чыннан да бик көчле иде. Мин хәтта театрга барып кайткан шикелле булды. Бик матур, татар телендә бик матур шигырь сөйлисен. Һәм инде миңа калса, сәләт Азнакайга баручы сәл кешеләрдән дә синнән берәр нинди шигырь ишетү мөмкинлеге булачак. Бик зур рәхмәт безнең белән булганың өчен. Һәм инде сиңа уңышлар телибез, сәләтле кишләр телибез һәм әлегә сау булашабыз. Хәерле кишләр. Сау булыгыз. Пока-пока, Илнар апа, бик зур. Димәк, менә монда язганнар күзгә карап сөйли дип язганнар, шуннан да мин дә хис иттем бу шигырьне тулаенча. Әйе, дуслар, алга таба барабыз. Димәк, безнең калды тагын 2 менә дигән шигырь. Һәм инде киләсе булып без туры эфирда көтәбез. Болгар туган тел аланыннан Гарипова Ләйлә шигырь ясаячак. Сезнең өчен болгар туган тел бармы монда? Менә монда язлар Илнар апа, бу әллә нәрсә булды. Әфәрин. Әйе, шуннан да комментарийлар бик күп.
Һәм язас бик зур рәхмәт сезгә безнең белән булуыгыз өчен. Һәм инде Болгар туган тел бармы монда? Болгар туган тел. Көтәм сездән комментарийлар. Әйе. Хәтта исемнәрен дә язып алган идем. Саками мәсәлән мондамы? Зеланд аланы. Барыгызны да көтәбез, чөнки нәкъ менә хәзер без тоташабыз туры эфирда Ләйлә белән, Гарипова Ләйлә белән, һәм ул барыбызга бер шигырь сөйләячәк. Әйе, дуслар, әлегә исегезгә төшерәм, бүгенге программа буенча нәрсә көтә безне? Тиздән кичке аш. Без барыбыз да зоргып көткән кичке аш булачак. Ничек инде без кичке чараны кичке ашсыз башлыйбыз, шулай бит? Шуңа күрә безнең белән калыгыз, һәм инде Гарипова Ләйлә безнең белән. Сәлам, Ләйлә. Сәнсез. Ничек хәлләр, Ләйлә? Әйбәт, үзегезнеке. Яхшы, син бүген иртә белән безнең беләнме? Әйе. Зарядкада булдыңмы? Булдым. Афәрин сиңа. Димәк, Ләйлә, узакка сузмыйм, сүзне тизрәк сиңа бирәсе килә һәм синең шигырьне тыңлыйсым килә. Рәхим ит. Татар янтыгым, йөрәгем түрендә авылым, һич кенә дә оныта алмам. Яшел болын елгаларым, мин сездән дава алам. Әй авылым, янтыгым, сине бик нык сагындым. Чит җирләрдә яшәсәм дә, озакламам, кайтырмын. Табигатың матур синең, чишмәләрең, күлләрең, бөтен аланга җәелгән кып-кызыл җиләкләрең. Яшьлегем шушында үтте, сагынам яшьлегемне, яшьлек еракта калды дип юатамын үземне. Язмышыма рәхмәтле мин, синдә туып үскәнгә, мәңге яратырмын диеп уеп куйдым күңелемә. Афәрин Ләйлә, бу чыннан да бик матур шигырь, авыл турында дөресен әйткәндә, мин үзем дә авылны бик каты сагындым, тизрәк кайтасы килә авылга, һәм безгә бу хисләрне бүләк иткән өчен сиңа бик зур рәхмәт. Димәк, син Болгар туган телгә барасың бу елны, шулаймы? Әйе. Шәп. Сәләтнең башка проектларында катнаштыңмы, кайсы аландар булган бар, яисә беренче тапкыр барасыңмы бу елны? Беренче тапкыр барам. Беренче тапкыр. Вау, дөресен әйткәндә, я очень сильно завидую. Чөнки беренче тапкыр сәләткә баруны без беркайчан да онытмыйбыз. Сиңа менә дигән шәп җәй телим Болгар туган тел аланында. Рәхмәт бик зур. Хәерле кичләр, тиздән күрешербез, Ләйлә. Пока-пока. Пока-пока. Димәк, дуслар, безнең калды тагын бер шигырь, һәм аны безгә бик матур, бик шәп бер егет сөйләячәк. Аның исеме Данис, һәм ул Сәләт Саба аланыннан. Шуңа күрә Сәләт Саба аланы чыршыларны күрәм, аларны тагын да күбәйтегез, чөнки нәкъ менә берничә минуттан, берничә секундтан туры эфирда барлыкка киләчәк Хисматуллин Данис. Дөресен әйткәндә, мин аның шигырьләрен ишеткән бар, укуын да ишеткән бар, һәм миңа бик ошый. Шуңа күрә, дуслар, безнең белән калыгыз һәм бергәләп Данисны тыңлыйк. БТТ аланы яратам, гайрәт, тел, афәрин, барлык, менә афәрин дип языгыз, әлбәттә, афәрин. Данис дип 5 с хәрефе белән язганнар монда, димәк Данисны бик каты көтәләр. Без дә көтәбез, бик тиздән без аның белән тоташабыз туры эфирда. Ну, конечно, монда фан группа шәп Данисныкы, әйдәгез карыйк әле, Данис әзер микән? Әйе, Данис әзер. Сәлам, Данис. Сәлам, керавыйсыз, хәерле кичләр. Хәерле кичләр. Ничек хәлләр синең? Аллага шөкер, яхшы үзегездә. Шәп, Аллага шөкер. Син кайларда хәзер? Идәме, авылдамы, Казандамы? Дистанцион уку буларак, шуңа күрә. Аңлашылды. Ярый, Данис, син бик шәп шигырь укыйсың, тизрәк ишетәсе килә, шуңа күрә сүзне сиңа бирәм дә, всё, мин тындым. Мәдәрис Әгләмов, Кыйбла 4 якта. Мин киткәч тә хәлләң үзгәрмәс. Мин киткәч тә сезгә калачак. Актарылып булып киләчәк тә оеп явачак. Мин киткәч тә хәлләң үзгәрмәс. Татар халкы сыер савачак, һәм вакытлы түрәләре аның иман шартын тартып алачак. Мин тәгәрәп үскән үзәннәрнең уртасыннан инеш агачак. Шул инешне бетерергә үчегеп, Мәскәү тагын канун табачак. Бушлап кигән татар балалары шуны үтәп хәлдән тоячак. Үпкәләдем диеп үпкә сынып, авыз ачып татар калачак. Үз телләрен белмәс малайлары
калдырачак безне таякка. Бу хәлдә милләт ничек инде тәпи китсен, бассын аякка. Шундый чагы бүген яшәешнең, шундый чагы бүген дөньяның. Күпме телләр, күпме илләр әнә, кыйбла итеп яши дүрт ягын. Заман кырыс, заман үз дигәнчә, бер кавемне дә аямаячак. Бу түрәләр кырсак мәнфәгатен үтәячәкләр дә, таячак. Күпкәләдем диеп, үпкә сынып, авыз ачып татар калачак. Һәм дүрт ягы кыйбла булганнарны бер заманда аямаячак. Әфәрин, алкышлыйм сиңа, һәм без барыбыз да алкышлыйбыз. Данис, шуннан да бу бик мотор иде, һәм монда хәтта комментарийларны күрдем, бик мотор тавыш, бик мотор шигырь дип язалар. Бик зур рәхмәт безнең белән булган өчен. Һәм инде син быелны сәләт сабага барасың, шулаймы? Сәләт сабага барам, чөнки ел сайын сәләт шәхескә бардым, әз генә тормыш. Ә син үзең Сабадан түгел, син Казаннанмы? Юк, Казаннан. Казанныкы. Ярый, алайса сиңа сәләтле җәй телибез. Яхшы Саба алын телибез һәм гомумән сиңа бар тик яхшы теләкләрдә генә шәхсән мин һәм без барыбыз да хәерле кичләр, сәләтле кичләр сиңа, Данис, тагын күрешербез әле. Димәк, дуслар, шуның белән безнең шигъри батл тәмам. Без әле генә 6 шигырь ишеттек, һәм алар барысы да шәхсән миңа бик ошады. Сезгә дә ошагандыр дип уйлыйм. Даниска әле комментарийлар язуны дәвам итәләр. Шуннан да барлык шигырь сөйләүчеләр дә барыгызга да бик зур рәхмәт һәм әфәрин. Һәм инде бу сүзне ничектер әфәрин дип кенә әйтеп булмый, һәрвакыт менә булай эшлисе килә. Ярый, дуслар, нәрсә көтә безне хәзер? Хәзер әлбәттә кичке аш. Шуңа күрә мин бераздан сүзне бирәчәкмен Сәләтнең якын дусты, Сәлкеш, Әйдаман, укытучы, Сәләттә барлык рольләрдә дә булган безнең якын дустыбыз, ул да булса Алина апа Садриева. Кемдер Алина апаны белә, комментарийларда языгыз, Алина апа, һәм шундый йөрәк калдыра аласыз. Алина апа белән Ислам абый бергә кичке аш әзерләячәкләр. Һәм инде тиздән без аларга сүзне бирәчәкбез. Әлегә әйдәгез бераз комментарийларны укып алыйк. Гайрәт сүзе бүген миллион тапкыр булды дип уйлыйм. Кызу булды бу Саба искиткеч. Тахир абый топ дип язалар. Рәхмәт бик зур, әлбәттә. Гайрәт топ. Һәм күп кенә К хәрефе. Ярый, дуслар, сезнең белән бик күңелле, ләкин ашыйсы да килә. Шуңа күрә мин әкрен генә йомгаклыйм бу туры эфирны. Һәм инде тиздән нәкъ менә монда нәкъ бу туры эфирда сез очрашасыз Ислам абый белән һәм Алина апа Садриева белән һәм бергә әзерлибез кичке аш. Мин инде сезгә алдан ук аш булсын дип телим. Тиздән тагын күрешербез әле.
Сәләт җыйыны онлайн. Без дәвам итәбез. Исәнмесез, хәерле кичләр, караучылар, сәлкешләр, әйләманнар. Бирдә мин Ислам абый һәм без дәвам итәбез. Кичке аш дигән рубрика, кичке аш дигән сәхифә безнең башланып китә һәм берничә мизгелдән без шылтыратабыз Төркиягә, Стамбул шәһәренә. Без бүген Илсур абый Нафиков белән сөйләшкән идек. Хәзер биредә булачак шулай ук сәләт активисты, испан теле белгече, татар халык ашлары рецептлары тупланган Хатирә китабы авторы, чит илдә бушлай белем алу турында проект авторы Алина апа Садриева тиздән булачак. Һәм инде кичке аш мин көндез сораган идем, кемнәр нәрсә ашый. Әйдәгез шулай ук языгыз комментарийлар. Бүген бик күп кенә язалар. Аланнар исемнәрен, Гайрәт, Буа, Сабар, Раушан, Рухият, без аларны күрәбез. Сез аларны да күрәсез. Әгәр хәзер кемнәр нәрсә ашый кич белән. Көндез без караган идек, анда сырники, пельмени, эшпочмак, кемдер бәлеш ашый. Хәзер кичке аш вакытында нәрсә сез ашыйсыз? Һәм инде тиздән әйткәнемчә, элемтәдә булачак Алина апа Садриева һәм без аның белән бергә әзерлибез кичке аш. Бүген ул булачак кыстыбый. Мин беләм, кемдер сезнең арагызда шулай шундый параллель рәвештә Алина апа белән бергә кыстыбый әзерли. Сез әзер булып торыгыз, кухняларда телефоннарыгызны куеп, ноутбукларыгызны куеп әзер булып торыгыз. Чөнки сез афарин, сез шундый параллель рәвештә Алина апа белән бергә, безнең белән бергә кыстыбый ясыйсыз. Димәк, кемнәр нәрсә кичке аш вакытында ашый? Көтәбез сезнең комментарийларыгызны. Һәм инде монда комментарийлар бик күп. Мин шулай Тахир абый эфирдә булган вакытта комментарийларны язып утырдым. Безнең хәзер 306 лайк. Кемнәр безне карый YouTube'та, кемнәрдер безне карый Instagram'да, Instagram сәләт, сәләт, Instagram'ы сәлам. Кемнәр безне карый, шулай ук сез әгәр дә кемдер безне карый Instagram'да һәм комментарий яза алмый, күчегез YouTube'ка. Монда Сәләт Official дигән бар канал һәм монда безнең туры эфир YouTube'та һәм монда сез комментарий калдыра аласыз һәм безгә лайклар куя аласыз. Әлегә 306 лайк, әйдәгез 350-не булдырыйк. Менә бу сәгатьтә бик яхшы булыр иде. Менә хәзер 308 лайк. Рәхмәт сезгә. Димәк, без көтәбез, шулай әйтеп китәм, бүген безнең 12 сәгатьлек туры эфир бара. Без иртәнге 9-дан башладык. Күп өлеше узды инде программның, ләкин әле безнең җыен, сәләт җыены дәвам итә. Рәхмәт сезгә. Бүген бик күп актив сәлкешләр әйдәманнар безнең белән бергә, бик күп кунаклар, бик күп шундый фидбэк килә, комментарийлар килә, бик шәп дип, бик шәп җыен, бик шәп, кемдер форум дип атый, фестиваль, без сәләт җыены онлайн дип аны атыйбыз. Чыннан да бик шәп, бик сыйфатлы бүген эфир килеп чыкты һәм әле алда да бик күп кызыклы әйберләр. Иртән булды ачылу тантанасы, тиздән булачак ябылу тантанасы. Аннары соң безнең булачак интеллектуаль турнир. Бүген безнең кунакта булачак Борис абый Белозеров, кемнәр теге елны форумда булды һәм ЧГК яратучы кешеләр аны белә. Шуңа күрә минемчә бик кызык булачак. Катнашыгыз һәм инде әлбәттә безнең булачак фатирник. Без яхшы сыйфатлы музыка тыңлыйбыз. Илназ абый Сафиуллин, Зарина апа Вилданова, Айгөл бүген безнең белән элемтәдә булачаклар һәм без аларның матур җырларын, тавышларын ишетербез, тыңларбыз һәм шулай ук күп кенә комментарийлар калдырырбыз. Димәк, кичке аш һәм тиздән элемтәдә булачак Алина апа Садриева. Мин көтәм, дуслар, мин көтәм комментарийларны. Кемнәр нәрсә ашый хәзер кичке аш вакытында? Менә монда миңа шылтырата Алина апа. Димәк, берничә мизгелдән без аны күрербез экранда. Вау! Алина апа, сәлам, ишетәсеңме? Сәлам, мин сине ишетәм, син мине ишетәсеңме, Ислам? Мин дә сине ишетәм, мин дә сине бик яхшы күрәм, син мине күрәсең, яхшы. Рәхмәт сез чакырган өчен. Бүген кыстыбый яшәшәбез бар без бергә. Әзермесез?
Мин әзер, шыннан да мин әйткән идем, бүген без ясыйбыз кыстыбый һәм рәхәтләнеп, әйдә, син күрсәтәсең, сөйлисең, ну шул параллель рәвештә мин дә эфирда, мин беренчедән монда күп кенә комментарийлар язалар, комментарийларны укырмын һәм синең белән бергә булырмын. Киттек. Беренчедән biz pişirgəngə qədər şişlərni jıyabız. Әйе. Jıyabız, alyaqqış kiyabız. Alyaqqış bugün benim qoy. Bigrak oldu. Bugün şuna görə oq yağı bilan kiyam. Ярар. Şuna görə hazır biz sizin bilan qıstıb yasırız. Qıstыбı Tatar aşlarının en yaratqan retseptları demişim. Mene işlemi? İşitəm, görəm. Evet. Bizim bunda bir hayvan kesegi var. Et var bizim bunda yeri. Onu istilge yakın getirmediz. Ama buna kıtırsağa koydunuz mene. Yarar. Şuat bunu kıstırıp pişireriz. Kıstırığına en jengil deb aytasım kelameni Tatarashlarning, chunki onu pishirishim bek az ingredient kerak. Bizning endi hozir mana so'g'on bor. So'g'onni men turashapman. Men barangi pishar. Hamda endi mening qisqa bo'lishim xamirda azizlar. Men sizga xamirni ichiga sig'ar ekan anlatashaqman, ko'rsatashaqman ham. Biraz bir sirlarini da so'rashaqman. Qisqa bo'yib pishirishga chaqirganingiz uchun rahmat, chunki men bularga kelmadim. Men kitob bilan keldim. Bu kitobda Tatar ashlari retseptlari bor. Shunga ko'ra men shu kitobga qarab qisqa bo'yib retseptni yasayman. Rina, ko'rsating qarashin kitobni yaqinroq, ko'rinmaydi yaqinroq. Rasman Xadija ismli kitob. Bu mening devanimning qo'llari. Menda ishonam devani kibib kamlik pishira olganman. Shunga ko'ra shu Хорошо. İşlerse meni. İşlerse. Evet, tavukları iştiler. İştiler hazır. Alina apa ko'rsatdi, Tatar xalq oshlari retseptlari to'plangan shunday Xotira degan kitob, u kitobning avtori. Shundan da siz u kitobni topa olasiz, hatto onlayn ravishda topa olasizdir. Alina apa silab ketar, unda shapkina retseptlar, Alinaning abisi to'plagan retseptlar, Xotira degan kitob ham mana shu kitob resept bugün bizga ko'rsata Alina. Ko'rasizmi, men keldim. Super, ko'ramiz. Super. Hozir men qo'llarimni juvondan. Alina apa, bunda сразу сұрау, sen barangini pishaq bilan или tigi чистилка bilan tartasizmi? Barangini men чистилка bilan tartaman, chunki eng o'ng'aylisi shu. Ama siz o'zingizga qarag'iz, chunki sizga nechun o'ng'ayli shulay tartasiz, конечно. Shulay aytib, mening qoshimda un bor. Biz hozir xomir yasaymiz. Xomirni yasaganda kichkinagina bir sir bor. Har vaqt biz sir qo'llaymiz, yumurtani qo'llaymiz. Ham xomir yasaganda da men sizga bir sekret aytashaqman. Bir sir. Sizning allergiyangiz gluten yoki laktozani yaratmasangiz yoki sizga yaramasa, siz mana shunday onuruna afsane muka deganda, afsan mukasini kullanabilirsiniz. U sizning kukuruza onida bo'lgan mumkin, afsan kunida bo'lgan mumkin. Hozir kiyimlarda bitinisi bor. Onu olishtirsangiz, retseptni biroz o'zgartirsangiz, bir narsasi bo'lmay, xatar bo'lmas. Shunday sütni de siz kullanğanda, men siz turlar aytasim kerak, bu laktozsiz süt. Onun laktozisi yo'q, ama chin ta'mli Tatar qistig'iga mayli, qoymoqli süt bilan yasalyapmiz. Shunga ko'ra yaratsak sütni kullanamiz. Qaysi kullansangiz deydi. Shunday ki, men sizga hozir xomir yasab, nechta yasagan ekanini anlataman. Birinchidan biz suv olamiz. 250 ml olamiz. Bugün men asma yasayım, sizga ko'rsatish uchun. Onu biz teran bir sovuqqa solamiz. Shulay deb, hozir kitobni ocham da, unutmaspa. Mana shulay deb qisqa bo'yib, ko'rasizmi? Qisqa bo'yib, fotolar. Sotsial shetlarda, Instagramda da yozgan edik kerakli ingrediyentlarni. Ular arasında biz aytdik, kukuruzdan yasalgan lavash, lipyoshka olsangiz da bo'lar. Mening bor kukuruzdan olingan. Bunisi bizning budoy unidan yasalgan lipyoshkalar bor bizning. Shunga ko'ra tilasangiz
Қойсын да ала аласыз, өзіңіз де қамырды баса аласыз. Бұл ауыр түгел, мен тез генә айтып күрсәтәм. Һәм ұзақ итеп басып тормыйм, чөнки қамырны басқаннан соң без аны ял итәргә җибәрәбез. Шулай итеп без бераз генә түгел, ә именно 400 төгәл итеп әйтсәм 400 грамм un алабыз. Мин кечерәк порция ясыйм, шуңа күрә яртыга бүләм. Шулай итеп 200 грамм алам. Мин еш пешерәм, шуңа күрә мин карап кына да сала алам. Сез алай итеп итмәгез, яме икенче кат ясасагыз. Шушы туга мин һәм дә атлан май салам. Менә монда җылынган эрегән атлан май бар. Сливочное масло дип атала. Сез барыгыз да беләсез. Менә әз генә калды инде ул безнең. Мин хәзер Истанбулдан сезгә алып барам шушы кичке ашны. Без шушында пешерәбез һәм монда барысы да төркчә. Шуңа күрә куркмагыз. Әллә инде импорт нәрсәләр түгел. Сездә дә бар, бездә дә бар. Шулай итеп менә май минем эрегән. Супер. Мин әйтеп китәм, бәлкем кемнәр белми, тагын бер кат Алина апа хәзер Стамбулда. Һәм тагын бер кат сораулар булса, сәркешләр, әйдәманнар, комментарийлар, рәхим итегез, языгыз, без барысын да укыйбыз. Дәвам итәбез. Жылы гына суны салдым, менә безнең монда фильтрдагы сушынан да жылы. Аны бераз кайнатсагыз да була. Шулай итеп 70 граммны яртыга бүләм, шулай итеп 35 грамм атлан майын сушында салам. Әз генә итеп, шунда майлы бер су булып чыга. Безнең монда күренмәячәк. Ул сезгәдер дип уйлыйм, әмма шундый бер майлы су. Шулай итеп шуның өстенә мин шикәр комы салам. Шикәр комы әз генә теләсәгез шулай итеп шикәрне дә алыштыра аласыз. Аны, мәсәлән, кокосовый сахар дип атала. Ул ак та була, кыңкыртырак төстә дә була. Аны шулай итеп саласыз шушында. Күп салмаска. Ул беләсезме, кыстыбый камырына бераз тәм биреп җибәрә. Шундый бер сер сезнең өчен. Күп салмагыз, әмма кулланыгыз. Шуннан соң без бераз генә итеп туз салабыз. Минем дә тузның нормаль бер туз түгел, нормаль төрекчә әйтәм инде сезгә, хәйме? Гималайский туз, розовый, аны теге розовый, әз генә кызыл төстә розовый димме? Беләбез барыбыз да. Гафу итегез. Шулай итеп аны күбрәк салырга кирәк. Ак тузга караганда. Шуңа без аны күбрәк итеп салабыз. Мин аны ярты бал кашыгы итеп салам. Әмма шушы чиракта күбрәк итәм. Шулай итеп без әзерлибез сезнең белән шушы бер микстураны. Так, күрәм икән, әйе. Ишәр дип уйлыйм. Сез үзегез үлчәп, карап салыгыз. Ингредиентлары безнең социаль шелтәрләрдә бар. Шуңа күрә игътибар белән укыгыз. Граммовкаларны карап салыгыз. Шулай итеп әз генә сода да салам. Менә монда ул карбонат дип атала. Кичкенә генә пакетларда сатылалар. Һәм бик кыйбат. Бездә сода жун, бик әйбәт. Һәм әйберләр пешергәндә, әйберләр генә түгел. Сез, мәсәлән, суганнарны, бәрәңгеләрне җусагыз, мин һәрвакыт сатып алганнан соң, аларны җуам барысында, шулай итеп сода булса суда, әйбәт итеп җуам барысында. Менә монда җуган, без монда юк уже, кишерләрне дә юам, яшелчәләрне дә юам, шулай итеп шуңа күрә соданы аларына куллана беләсез. Бер бал кашыгының 3 өлешенә, 3нең 1 өлешен саласыз. Менә мин әз генә итеп салам, бал кашыгы кулланмыйм, чөнки мин беләм дип уйлыйм. Пешергәнем бар, шуңа күрә мин карап кына салам. Сез әлбәттә кашык кулланыгыз. Шулай итеп, шушы майны мин калдырам, ул безнең кыстыруга кирәк булачак әле. Шулай итеп шушынага моны бутыйм да. Менә шулай итеп бутыйм. Һәм аерым бер смесь ясыйм сезнең белән бергә. Шуны алам да. Ул бигрәк зур инде. Сез кечерәкне дә аласыз. Шунда он мәсәлән саласыз һәм ничек 400 граммның яртысын 200 грамм итеп. Монда безнең ничә грамм? 1 килограмм. Шулай итеп салдым. Шунага мин әз генә итеп сода эстим. Соданы монда да эстәдем. Әз генә шунда да эстим. Күп итеп түгел. Шундыйсын әйткәндә, һәрбер кыры ингредиентны бергә кушсагыз, жуыш ингредиентны аерым кушсагыз, иң әйбәте шул. Мин инде бераз каушап киттем дә бөтенсен бергә бутам. Шулай итеп, бераз biz de butuyuz. Şularına budagandan soň kamır buluşam. İslam abisi sen anlaysın mı? Pişire alırsın mı iken?
Мин барысын да аңлыйм, ишетәм, истә калдырам һәм шундый ук сорау караучыларга кемнәр карый һәм иң мөһиме кем менә хәзер Алина апа белән бергә шундый параллель рәвештә кыстыбый ясый. Языгыз әле безгә, мин ясыйм дип, әгәр дә башка әйбер ашыйсыз икән, шулай ук языгыз безгә нинди бүген сезнең кичке аш, нәрсә сез хәзер әзерлисез, яки нәрсә сез хәзер ашыйсыз, безгә бик кызык. Менә минем камыр килеп чыга шул арада. Так. Ул шундый йомшак була, ул шундый ничек әйтим, ябышмый ул. Беләсезме, күрәсезме, менә ул ябышмый торган булып чыга, чөнки без атланмай салдык. Монда бераз җитми ын, шуңа күрә мин бераз өстим. Сез аны үзегез карап аңларга тиеш. Камырны беләсез, һәрберегездә. Кичә чакта өстәлдән камырны эләктергәнегез бардыр дип уйлыйм. Ул сыек булырга тиеш түгел. Сыек булырга тиеш түгел. Аны кул белән бутасагыз тагын да әйбәт. Мин хәзер кулымда кермәячәкмен, чөнки мин хәзер инде бәрәңгегә күчәчәкмен сездән. Һәм менә шушында әйбәт, бик уңайлы. Тырнамый да ул. Уңайлы итеп бутый да. Комментарийлар, син Алина апа үзең әйтерсең, яме кайчан уңайлырак сиңа җавап бирергә кайчан вакыт булачак. Хәзер уңайлы. Ислам абыйсы сорауларымны укый, чөнки мин сөйли җавап та бирәчәкмен. Ну, монда беренче менә шундый сорау, нинди яраткан ашамлык? Вообще, в принципе, мы Төркиядәме Алина апа нинди яраткан ашамлык? Минем иң яраткан ашамлыгым манты. Мин мантыны яратам. Мантының ите фарш булмаса, именно менә киселгән ит булса, иң тәмлесе минем өчен шул, әни пешергән манты. Шикелдәге ризыкларны әйтсәм, монда чечевица дигән чечевичный аш. Татарча белмим ничек булган. Чечевичный аш. Чечевичный аш дисәм, аңларсызмы? Аны пешерергә дә яратам, ашарга да яратам. Төркиядә ул бик популяр. Беләсеңме, Казанда да бит, ну, хәзер инде әлбәттә ябык, но теге төрек кафелары бик күп. Шуңа күрә теге чечевичный аш, чечевичный супның нәрсә икәнен минемчә Казанда бик яхшы беләләр. Лале дигән кафены хәтерлисезме? Менә шул Лале дигән кафеда иң тәмле чечевица ашы. Барыгызга да барып, кауып, авыз итеп карарга телим. Лале дигән кафе бар иде. Кемнәр кайсы кафеларда, кайсы кафеларны, кайсы рестораннарны сагынган икән хәзер менә шул самоизоляция вакыты барысы да ябык. Шулай языгыз. Языгыз. Монда Умид, мин менә Умидны беләм, ул Сан-Францискодан яза сорау синең яраткан түрк ашы. Түрк ашы. Бик әйбәт сорау, чөнки Төркиядә бик күп ит. Алар итне дә, тавыкны да күп ашыйлар. Шуңа күрә безнең кухня белән, безнең ашу белән дә бик ошаган. Шулай итеп мин чикофта дип атала. Чикофта ул төрле специялардан дип әйтелгән. Специялардан изелеп ясалган бер закуска дип әйтәм инде мен. Чөнки ул полноценный блюдо түгел. Исеме? Чикофта. Чикофта. Ул пешерелми. Аны ясыйлар гына. Анда төрле специялар бар. Булгур да бар бугай. Булгурмы? Evet. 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 Türkçe сөйләшә башладым. Evet. Tamam. Evet. Türkçe konuşmak istiyor musunuz? Менә тапсырсау синең белән сөйләшер иде минемчә төркчә рәхәтләп. Шулай итеп карабыз, минем камырым әзер дип әйтсәк тә була. Алина апа, тагын бер сорау менә монда, кызыклы сорау, менә кыстыбый бәрәңгесез була аламы? Әйе. Шундыйсын әйткәндә, 17нче гасырга кадәр татарлар кыстыбыйны яки кыстыбыйның түгел, бәрәңгенең нәрсә икәнен белмәделәр. Бәрәңге юк иде бездә. Шуңа күрә кыстыбыйны иремчәк белән яки тары буткасы белән ясыйлар иде. Шулай итеп, кыстыбыйны бәрәңге белән ясарга теләмәсәгез, сез аны яшь, ничек әйтим, цукини, баклажан һәм башка төрле яшь белән дә ясый аласыз. Теләгез.
Алина апа, мында сиңа җавап бирәләр комментарийлар. Ну, мында төрек телендә язылган, шуңа күрә мин укый белмим. Менә Умит сорау биргән иде. Evet дип язды. Evet. Çok güzel, çok teşekkür ederim. Bizning bilan elmtada bo'lganingiz uchun. Mana qomirni yoritib bosirga kerak. Sizlar mana rahatlarni uzoq etib, mana shunday etib bossangiz, tog'inda aybat bo'lacak. Qomirni jallamagiz, qotib bossangiz, aylantiringiz. Istaligingiz shista bo'lsin, istaligingizda har vaqt mana shunday etib jayib, rahatlanib ishlarga o'ng'ay bo'lib tiyish. Chunki osh pishiruv Türkçe yemek yasal, yapmak. Şundan da benim meditatif bir proses. Meditasyon kılık. Çünkü sonra yarattık, konularını bilip, rahatlanıp işlerge geçirsiniz. Ярый, мында тагын бер сорау. Алина апа, белмим, күпме сез пешерәсез? Нәрсә дигәнне аңлата. Гомумән менә кыстыбый пешерер өчен менә иң башыннан башлап ничә сәгать, ничә минут кирәк? Benim kulağımca 2 saat yarım gerek. Ben özüm geç pişirem ama kamır rizikları ben geç pişirmeyim. Çünkü kamır rizik işinden de biraz vakit alır. Mesela şu kamır keselim ben hazır alıp yağ yitirge 20 minut jiberem. Şu arada siz hani jeyesiz kışkına 8 ya kimine şu şurapta 4 kesek yapılasız da şu ayıp tügerekler jeyesiz rahatlanıp okula bilen zahittir. Kumul birip jeyesiz de şunday bir küşküne, yoki shunday bo'lgan, shu raziyada bo'lgan tugaraklar yasaysiz. Qaysini tilisiz shulay etib zo'roq bo'larga mumkin. Ko'nglingiz niyatli shulay etib yasaysiz. Shunga ko'ra siz esda tutig'iz, siz ana shuni berangi tig'asiz, berangi tiqqandan so'ng u buklanib orasida qolgan tigi, shunga ko'ra o'zingiz qarabsiz. Mana shu qamir kesagi yog' itirga ketdi. Amin. Hozirda Kıstıbini yasay başladım. Yani berengi belki ezdirdir. Hazır tizgin ettim. En mühimi pişirgende sizin sularınız her vakit juvulup bilgirge tiyiş. Her birisini bir sırdan tutmalısınız. Şuna göre kranınız şu teritoriya sizin her vakit şista bulmak tiyiş, ezir bulmak tiyiş sizin alırgan. Kulunuz altında bir şista, bir sırgı bulmak tiyiş. Ярый, Бекшап, мин мында яздылар синең Инстаграмыңны, менә кемнәр күрә, Алина Садриева дигән язылыгыз һәм тагын сораулар күп. Аннары соң эфирдан соң Инстаграмга кирип, Алинага сорауларны бирә аласыз. Менә монда бер сорау, плов. Сез пловны айран белән ашыйсызмы? Дип сорау бирәләр. Белмим, бу ниндер. Türkiye'de şimdi aytkanda har bir birini bunda Türkiye'nin bir pilavı var. Pilavı var. Bundan şundan da ayran yaşlar. Bunda her bir birini ayran bilen yaşlar desek de yalan bulmaz. Ayran şundan da o nişkületeyim sizin pişirici'nin sistemimizga buluşa o koy bir ağır rizikni jingilrek Кидайте дресс или протащился на том, усваивать помогает. Усваивать булыша. Татар белән русча булганда бу вакыттагыз хәзер мин тиз генә суганны турыйм. Суганны теләсәгез саласыз, теләмәсәгез юк. Чөнки менә беренче итеп без камыр ясадык. Камыр ясаганнан соң 20 минут торган арада без суган белән бәрәңгебезне ясыйбыз. Һәр берне әзерлибез. Миңа хәзер суганны кыздырырга кирәк булачак. Шул арада минем бәрәңге пешеп Berengiga soğan isteyecekmin. Kızdırgan soğanın bir sırrı var. Kıstıbıda umumen aytkanda soğanı her birisi yaratmay. Soğan ul her bir rizikka şimdi bir ayrım bir tem bire. Siz şunu istatadınız. Hem soğan salayım mı yok mu kendi bulasanız salınız. Şöyle yani kışkına gene kesekleri kesem. Bir kışkına yasarga gerekmiş. Çünkü ul yanırga mümkün sizne. Tabağınızda şu arada tabağına koyam. Ул жылына мен соғанна атlanmayda kızdıram. Ne şulay etip örgen atlanmayda. Kişkine gene keseklerge kesemde. Men özümle bilasizmi smak передачасында kestim. Ай, Смак онлайн рәвештә. Смак онлайн пока все дома, her birisi bir жерде.
Шулай итеп кистем. Шулай итеп басам да, табыга салам. Таба минем жылынды. Чәчрәсә хәтәр түгел. Майны жәлләмәгез, суғанығызны әйбәт итеп кыздырып алыгыз, ул сезнең алтын төскә кергәч, бераз кыңгыр булса да булырга мөмкин, ама яндыра күрмәгез. Яндырсагыз тәме бозыла. Алина апа, безнең вакыт бик күп калмый. Синеңчә ничә минут тагын кирәк булачак сиңа? Минем өчен кирәк бер генә 6 түгел, 7-8 минут кирәк аны. Ярый, тырышырбыз. Һәм инде монда сораулар булса, Алина апага языгыз, комментарийлар YouTube-та мин укыйм. Гомумән без бүген YouTube-та күбрәк комментарийлар укыйбыз. Безнең инде Сәләт җыйны онлайн, шулай ук кемнәрдер безнең Instagramда, ВКонтактеда карый. Без сезне сәламлыйбыз. Төшке аш вакыты. Кемдә Алина апа Садриева, Стамбулдан. Шу арада мен сезгә аңлатам, хәзер сөтне бераз кайнара турга тиешбез, ул тиз кайный. Шулай итеп сез сөт саласыз. Сөтне рецепттан карагыз, минем төрлечә булачак, чөнки минем сездән аерым процесс, аерым ингредиентлар, сез укыгыз һәм сөтне күп түгел, менә 200 мл рецептта, әйме? Сез аны 100 итеп салсагыз да була, күп түгел, бәрәңгегезгә карап, минем бәрәңге пеште, суганым кыза, шул арада мин бәрәңгене сөт белән кушып, суган белән кушып, әйбәт итеп бутыячакмын һәм шуны бутаганнан соң җылынган җәймәләргә салып май белән бутыйм. Озак булмаячак, бәлки өлгерербездә. Сауларыгыз булса җавап бирәчәкмен. Сауларыгыз бармы? Монда минемчә бик баналь сорау, это вкусно диләр. Минемчә монда җавап бер генә. Бик вкусно, очень вкусно. Çok татлы, çok güzel. Монда иртәнге аш турында сорыйлар. Менә Алина апа иртәнге аш вакытында нәрсә ашарга ярата дигәннәр. Мин иртәнге ашка мин кейл салаты ясыйм. Кейл салаты ул кейлдан тора һәм алма белән берничә орех мазар дип әйтик. Шуларны салам да бераз олив мае салам. Яки мин Ашчаны каршы ясыйм, анага да шулай итеп төрле җиләкләр түгел, алма, бәлки банан турап салам да шуны ашыйм иртә белән күп ашарга яратмыйм, әмма тәмле матур итеп ашарга яратам. Кыстыбый турында әйтәсем килә, менә минем хәзер кызып бит әйберләрем. Кыстыбый, беләсезме, интернациональ бер ашау, ничек әйтим, ризыгы. Мәсәлән, Мексикада булганда, алар да шулай итеп кыстыбый ашыйлар, ләкин алар аны такос диләр. Такос. Кичкенә шундый. Кичкенә кыстыбый, ама аның эченә алар бәрәңге салмыйлар, мәсәлән, кактус салалар яки ашы, ничек әйтим, борыч, кызыл борыч бар, менә шуның ашысын салалар, яшелен салалар, шулай итеп кыздырып, пешереп, шулай итеп урамда саталар. Ул шулай ук АКШда да бик популяр. Такос безнеңчә кыстыбый, безнең зурырак, такос кичкенә. Һәм мин һәрбер чит илдә яшәгән дусларыма кыстыбый пешерәм, чөнки алар аның ассоциациясе бар бүген. Аңлыйсызмы? Алар менә күрәләр дә, таныйлар да, әйтәм, юк, монысы татарча, монысы бәрәңге белән, монысы сөтле һәм суганлы. Мин күрмәсен, мин югалам бераз. Юк, бердә югалмыйсың, мин рәхәтләнеп сине тыңлыйм, карыйм. Менә әйдә начинка турында сөйләшик. Син бәрәңгедән башка нәрсә тагын өстәр идең? Кемдер сыр өсти, мәсәлән, кемдер берәр нинди анда колбаса, кемдер ит өсти. Төрле бар рецептлар. Әлбәттә, классик рецепт ул анда бәрәңге, суган, яшелчә. Син нәрсә өстәр идең? Мин суган истейм, суганына сөт бераз тотасын килә, шунысын әйткәндә, әйбәт итеп пешерергә күрсәтер өчен генә түгел, менә шулай итеп кайнар сөт салам мин. Кайнар булсын, тәмле булсын, шулай итеп үзегез карап, шуны бутыйсыз. Менә моны әйбәт итеп бутарга кирәк. Хәзер безнең беләсезме, монда сезнең оныттым шунысын, блендерда аласыз, блендерның төрлесе бар. Әмма менә шундый блендер булса, ул әйбәт булмас, чөнки ул аны бигрәк изә, бик каты, кул белән
сезнең теге чибектән баса торган әйбер булмаса, шундый тактадан ясалган баса торган әйбер мен диванидә дә бар ул. Хәзер күрсәтәм, менә шулай итеп күрергә тиеш, күрәсезме? Шулай итеп, озак итеп, әйбәт итеп басасыз. Тәмле бер пюре ясыйсыз. Шуның өстенә мин суган салам. Суганны кыздыгына минем. Күрәсезме, менә шулай итеп салам суганны. Суганны салдым. Табасын орнына куям. Шушыны хәзер бутыйм. Әйбәт итеп бутарга кирәк. Мин блендер белән бутармаячакмын, әмма мин бутаячакмын. Берәр бутылка булса, сез дә бутылка белән бутай аласыз. Кызган шакырчының куласында эләкмәде, гафу итегез. Мин идән эфир алып бармыйм, мин күршеләрдән алып барам, чөнки безнең интернет белән бер хәтәр бер әйбер булды. Шуңа күрә кызган шакырчы куласында юк, аны сезгә күрсәтәсем килә. Менә шулай итеп, әйбәт итеп изегез бәрәңгене. Күрәсезме? Күпме вакыт изәргә кирәк? Якынча. Якынча 5 минут. 5-10 минут. Sizden tara, көңіліңізден тора, менә ул сезнең өчен шулай медитация булырга тиеш, рәхәтләнеп, изеп, әйбәт уйларыгызны уйлап, чөнки сез аны яраткан кешеләрегез өчен пешерәсез, үзегез өчен пешерәсез. Шулай итеп, сез аны рәхәтләнеп изегез, ашыкмагыз. Шуннан соң без Димәк, гомумән теге ашлар пешергән вакытта, ризыклар пешергән вакытта бер инде анда социаль челтәрләр, телефон карап, Instagram карап эшләргә кирәк түгел, теге бары тик рәхәтләнеп, ләззәтләнеп. Рәхәтләнеп пешерергә кирәк, чөнки пешерү процессы ул озак түгел, әмма 1-2 сәгать үзегезгә, ризыгыгызга вакыт табырга кирәк. Кызганыч вакыт мин хәзер бутам, һәм беләм безнең вакытыбыз бик аз. Шулай шул. 1 минут кала. Шулай итеп сезгә күрсәтәм, менә шулай итеп фотосурәтләрдә беренчедән сез изелгән бәрәңгене шулай итеп аласыз да, шушы җәймәгә саласыз. Рәхәтләнеп сылыйсыз. 1 сантиметр бәрәңге җитә. Теләсәгез күбрәк исәгез. Шулай итеп бөклисез, күрәсезме? Һәм ябасыз. Яклаш. Шуннан соң, менә минем дивани кебек, бу минем дивани. Хәтирә апа. Минем дивани кебек канат булсынмы? Яки менә бу минеке шикелле бер икеядан килгән бер әйбер. Шулай итеп рәхәтләнеп, жәлләмичә, кайнар җылы гына булган табага. Шулай итеп җәясез беренчесе. Жәлләмичә майны, жәлләмичә тагын бер кат итәм. Салагыз. Шулай итеп сылыйсыз да бер-берсенә куясыз. Куйганнан соң сез аны иң мөһиме чүпрәк белән томалагыз, чиста бер сөлге булсын. Чөнки крышка белән томаласагыз, анда су җыелып, су агырга мөмкин. Сез аны чүпрәк белән томалагыз, ул кирәкмәгән җылыны үзенә ала, әмма булган җылыны кыстыбыга да тотачак. Кыстыбыйны ашаганда җылы итеп ашарга кирәк. Дуслар, туганнар, яраткан кешеләр арасында, гаилә арасында күбрәк пешерсәгез, мин һәр вакыт күп пешерәм. Күбрәк пешерсәгез, икенче көнне кыздырып ашасагыз да бик тәмле. Мин аны тавык шулпасы яшелчә белән кыздырган килеш ашарга да яратам. Икенче көнне, өченче көнгә дә җитәчәк. Ярый, Алина апа, мин чынлап рәхәтләнеп синең белән сөйләшер идем. Тагын 1 сәгать, 2 сәгать. 2 сәгать. Монда язалар комментарийлар, бик зур рәхмәт апа, бик зур рәхмәт Алина апа, тагын берничә сорау, ләкин безнең вакыт юк. Шуңа күрә бер 15 секунд кемгә сәлам җиткерәсең? Мин сәләтләргә сәлам җиткерәм. Барыгызны да сагынам. Мин үзем Истанбулда булганга күрә зур-зур сәлам сәләтлеләр. Бик зур рәхмәт шундый бер уникаль опыт өчен, уникаль бер experience өчен. Сорауларыгыз булса языгыз. Мин сезгә барысын да җибәрәчәкмен социаль челтәрләр аша. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт сиңа, безнең элемтәдә Истанбулдан Алина апа Садриева рәхмәт. Без дә сине сагынабыз. Сау бул. Рәхмәт. Пока-пока. Монда микрофон сүндерелгән икән. Дуслар, шулай итеп, кыстыбыйны дөрес иттереп, тәмле иттереп ясарга без өйрәндек. Хәзер инде берничә минуттан безнең булачак ябылу тантанасы, аннан интеллектуаль турнир һәм
фатирник шәп кенә концерт сезнең өчен әзерләдек. Һәм инде сүзне мин тапшырам Тахир абый Насыйбуллинга. Шуңа күрә күп кенә иттереп лайклар куегыз, комментарийлар языгыз. Сәләт җыйыны онлайн дәвам итәбез. Димәк, дуслар, барызга да тагын бер тапкыр кайнар сәламнар. Димәк, күргәнегезчә, эфирда Сәләт кыздыра. Нәрсә көтәсен безне якын киләчәктә? Беренчедән, тиздән безнең форумыбызның, онлайн җыеныбызның булачак ябылу тантанасы. Инде аның алдыннан безнең бер чарага нәтиҗәләр китереп алырга кирәк. Белгәнегезчә, безнең бүген аланнар арасында шахмат турниры булды. Һәм инде күп кенә катнашучылар үз урыннарын алды һәм барлыгы 50-дән артык катнашучы булды безнең шахмат турнирында. Хәзер инде без бу турнирга нәтиҗә китерәбез. Һәм инде бу нәтиҗәне китерер алдыннан шундый сорау бар, дуслар. Сез әзерме белергә кайсы алан беренче урын алды, кайсы алан икенче урын алды һәм кайсы алан алды өченче урын шахмат бәйгесендә? Комментарийларда языгыз. Һәм инде дуслар, русча әйтмешли барабанный дробь, һәм без нәтиҗәләрне игълан итәбез. Монда сырлар, сәлам, Тахир абый, азнакайга киләсезме? Әлбәттә киләм, чакырсагыз киләм, дуслар. Димәк, игътибар, онлайн Сәләт җыенының шахмат турнирында 3нче урын яулаган Болгар туган тел аланыннан Низамова Залина бүләкләнә. Чын күңелдән әфәрин һәм котлыйбыз сине, Залина, 3нче урын яулавын белән. Әфәрин, Болгар туган тел аланы. Димәк, дуслар, безнең тагын 2 урын калды һәм инде бу бәйгедә 2нче урынны яулаган игътибар Сәләт Яршаллы аланыннан Матвей Зимакин бүләкләнә. Чын күңелдән котлыйбыз сине, Матвей, шәп уен, 2нче урын һәм без сине тәбрик итәбез. Димәк, Болгар туган тел, Сәләт Яршаллы, без сезне котлыйбыз. Һәм инде калды безнең, әлбәттә, 1нче урын. Димәк, онлайн Сәләт җыенында шахмат турнирында 1нче урын яулаган Сәләт Азнакай аланыннан Галиев Ирек бүләкләнә. Әфәрин, Ирек, әфәрин, көчле алкышлар һәм әфәрин сиңа барыбыздан да, барлык катнашучылардан да һәм бик зур рәхмәт сезгә шушындый кызыклы уен өчен. Димәк, дуслар, эфирда Сәләт кыздыра һәм бу арада сезнең комментарийларны укыйсы килә. Шуңа күрә шундый бер кечкенә генә сезгә үтенеч бар. Языгыз җөмләләр, теләкләр, ничек сезгә онлайн форум. Нәкъ менә шушындый комментарийларны мин туры эфирда яңгыратачакмын.
Һәм инде безнең сезгә тагын бер бүләк бар дөресен генә әйткәндә. Безнең эфирда бер сорау яңгыраган иде. Таһир абый, әгәр дә аланга сәлкеш булып барсан, кайсы аланы сайлар идең дип. Минем шулай җавап бирәсе килә, дөресен генә әйткәндә, мин кичкенә булганда, совсем бәләкәй булганда, әгәр дә бәләкәч клубы булган булса, мин әлбәттә ул клубка барырга теләр идем. Һәм инде безнең бүләгебез дә моңа бәйле. Безнең белән бүген туры эфирда Бәләкәч клубының вәкилләре булачак һәм без аларның шалтыратуын көтәбез. Һәм алар әзер, минем белүемчә. Дуслар, шуңа күрә әйдәгез әле очрашыйк Сәләт Бәләкәч клубы белән. Кайнар алкышлар белән дип әйтеп булмый инде, кайнар комментарийлар белән каршылыйбыз Сәләт Бәләкәч клубын. Хәерле кич, сәлам, Дилар апа, сәлам, Әмир, сәлам, Әнисә. Ничек сезнең хәлләрегез? Сәлам. Şəbmi? Sələm Tahir abisi, sələm Sələt həllərimiz şəb. Әфәрин, сезне күрүгә бик шатмын. Димәк, әйдәгез әле бераз Әмир белән һәм Әнисә белән сөйләшеп алыйк. Әмир, син кайсы аланга барырга теләр идең? Сәләтнең кайсы аланы? Ничек? Биләргә. Әфәрин. Шуннан да Әмир, минем дә бик каты нәкъ менә хәзер биләргә кайтасым килә. Димәк, Әмир, без синең белән биләрдә күрешербез. Әнисә, син ничек уйлыйсың? Кайсы аланга барасың? Кайсы аланга барырга телисең? Сәләтнең аушамыз, биләрме? Алайса без сине Биләр, шәп. Биләр һәм без сезне телдә дә көтеп калабыз әле, кызлар, егетләр. Шәп, димәк, безнең белән бүген Бәләкәч клубы һәм Дилар апа, шундый сорау бар. Безгә берәр нинди бүләк әзерләдегез микән? Әйе, без сезне көнезен күзәтеп торабыз, бик шатланып. Хәзер генә Алина апаның тәмле кыстыбыйларны ничек пешергәнен карадык, әйеме? Һәм сезгә бездән кичкенә генә бүләк балалардан җырлап күрсәтәбезме? Безнең Бәләкәч җырын. Әйдәгез. 1-2 3. Кояш уянғанда, нурлар таратканда, яктыр кояш сәләтүген. Йөрәкән, күңелдән күңелгә. Сәләт бергә без бүген, яңгырлар сәләтү, җой сисләр сәләтү, тугаку, әйдә без бергә, якын дуслар сәләтү, җой сисләр сәләтү, тугаку, әйдә без бергә. Әфәрин, Әнисә, әфәрин, Әмир, зур әфәриннәр сезгә. Әмир, Әнисә, сез күрмисез, ләкин нәкъ менә хәзерге вакытта комментарийларда, YouTube'да меңләгән йөрәк җибәрәләр сезгә, яратабыз дип. Һәм хәтта язганнар иде менә монда пупсиклар, шундый моторлар, без аларны көтәбез Азнакай аланында дип инде язганнар иде. Һәм инде хәзер бәлки сез сайламыйсыздыр аланны, кайсы алан тизрәк сезгә барып ирешер. Шулай бит. Бик зур рәхмәт безнең белән булуыбыз өчен. Шуңа күрә біз сезгә, Дилар апа, Әмир сиңа, Әнисә сиңа сәләтле кичләр телибез, хәерле кичләр һәм бик каты сезне яратабыз. Күрешебез. Яратабыз без сезнең белән. Рәхмәт бик зур. Әйе, мәхәббәт, сәләт, дәрт. Рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Әйе, чыннан да, дуслар, без бергә шундый матур җырлыйсыз, күз тимәсен. Һәм инде без дә балалардан үрнәк алыйк, дуслар. Балалар кебек шундый яратып яшик бу гомерне, шулай бит, һәм бергә булыйк. Һәм сәләттә булыйк. Ярый, дуслар, шәп, ләкин бу әле дөресен генә әйткәндә соңгы сюрприз түгел. Сәләт кыздыра программасында безнең тагын бер очрашу бар бүген. Ул да булса Илшат абый Рахимбаев һәм аның гаиләсе белән очрашу. Инде аларны көткән арада әйдәгез бераз комментарийларны укып алыйк. Азнакайда полтникка сырник бирәләр дип язганнар, монда бик кызыклы һәм бик мөһим мәгълүмат. Искиткеч дип язган безгә Алина Агаева. Бәләкәчләр күз тимәсен, шундый матур. Рәхмәт, дуслар, сезгә комментарийлар өчен. Һәм инде әйткәнемчә, берничә минуттан безнең белән эфирда булачак Илшат абый Рахимбаев, Язилә апа һәм Җәннәт.
Biz аларны көтеп калабыз. Һәм дуслар, шундый сорау бар сезгә. Мондый формат сезгә ничек? Сезгә ничек онлайн форум ошадымы? Әгәр дә без аны тагын ясасак, бәлки сез катнашыр идегезме? Үз фикерләрегезне языгыз комментарийларда. БТТ йөрәктә, әйе, монда ниндидер сораулар бар ахрысы. Тагын бер тапкыр кемдер Шейн дип яза. Мин бу сүзне инде 3нче тапкыр ишетәм, нәрсәне аңлатадыр бу. Әлбәттә, һәрбер аланның үзләре белә торган гына ниндидер шифр бар, ниндидер сүзләр, бу шул сүзләрнең берсе ахрысы. Азнакайда мороженое бирәләр. Инде без ризык белән нитә башладык. Шулай бит үзебезнең аланнарга җәлеп итә башладык. Яхшы дуслар, инде әйткәнемчә, хәзер безнең тагын бер онлайн очрашу булачак, Skype очрашу. Һәм инде анарысын башлана безнең башлана интеллектуаль турнир. Язгөл апа, Илшат абый һәм Җәннәт бик тиздән безнең белән туры эфирда булачаклар. Әйе, Илшат абыйны кемнәр таный, кемнәр белә? Язгыз комментарийларда, бәлки сезнең Илшат абыйга сораулар бардыр. Ул сорауларны без әлбәттә яңгыратачакбыз. Әйе, фламинго. Монда төрле сүзләр чыга. Дөресен генә әйткәндә, мин аларның барлык мәгънәсен дә аңлап бетермим, ләкин сезнең өчен бу сүзләрнең зур мәгънәсе бар дип уйлыйм. Һәм инде тиздән безнең ябылу тантанасы хәтта бераз гына монсу булып китте. Чөнки безгә бик ошады гомумән үзебезгә дә бу форумны оештыру. Карина апа Цой, туган көнең белән дип язалар. Карина апа, без сине чын күңелдән туган көнегез белән котлыйбыз. Сиңа бары тик яхшы мизгелләр генә, исәнлек, саулык һәм тормышта гомердә бик күп сәләт телибез. Һәм инде безнең тагын берничә комментарий бар. Монда Сабыйларның клубын ачырга кирәк дип язалар. Бик кызык бер фикер. Сәләт Саба кыздыра, ян-ян йөрәгем, Саба терәгем. Әйе, дуслар, сөрәннәрне дә куегыз комментарийларга, мин аларны нәкъ менә сезнең алан ничек әйтә, нәкъ шулай әйтергә тырышырмын. Илшат абый клёвый видео снимает дип язган безгә Энҗе Шәрипова. Димәк, Илшат абыйны барыбыз да көтәбез. Әйе, бик тиздән алар белән элемтә кырылачак һәм без аларны туры эфирда күрәчәкбез. Аннары инде безнең ябылу тантанасы, флагны төшерәчәкбез. Аннары булачак кичке чара интеллектуаль турнир һәм инде аннарысын рәхәтләнеп барыбыз бергә җырлар җырлаячакбыз Фатирникта. Димәк, дуслар, Илшат абый һәм аның гаиләсе, Язгөл апа, Җәннәт барысы да әзер һәм без аларны тиздән күрәчәкбез туры эфирда. Сәлам, барыгызга сәлам. Hey, сәлам. Илшат абый, Җәннәт, ничек хәлләр? Әйбәт. Атрак китим. Афәрин. Илшат абый. Сез ничек? Бездә Алдагөл бүген иртә белән сәгать 8-дә тордык, зарядкадан башладык һәм бөтен бу көнне сәләтчә үткәрәбез. Һәм сезне дә биредә күрергә бик шат. Илшат абый, нинди яңалыклар бар? Нәрсә эшлисез хәзер? Идәмесез, кайдасыз? Берничә сүз сөйләп китегез әле. Без, димәк, казыбыз бакча. Аннары ашыйбыз. Аннары тагын бакча казыбыз. Аннары йоклыйбыз. Шундый безнең гадәттәгечә көн. Һәм буш араларда язабыз сценарий һәм ясыйбыз монтаж. Шәп, бер вакытында бушка уздырмыйсыз. Сценарий дигәндә ниндидер яңа проект бармы? Ну, бар, бер яңа проект, әмма ул әлсез. Анлашылды. Җәннәт, син ничек хәлләр? Җәннәт, сәлам. Без сине күрергә шундый шат. Нәрсә ул синең кулында? Шәшәкме? Шәшәк. Ул шәшәкне безгә бүләк итәсен? Ой, шундый рәхмәт сиңа, бик зур рәхмәт. Ярый, Илшат абый, димәк, әйткәнемчә, безнең бүген сәләт форумыбызда онлайн форматта һәм инде безнең катнашучыларга бәлки берничә теләгегез бардыр, әйтер сүзләр һәм инде аннарысын без күчәбез ябылу тантанасына. Ну, шундый кызыклы хәлләрдә, кызыклы вазгыятьтә югалып калмыйча бергә элемтәләрне тотучы кешеләр әлбәттә миңа калса бик көчле кешеләр, сәләткә өчен тугры кешеләр һәм беренчедән бик күп сәлам барыгызга һәм икенчедән чыннан да дөнья үзгәрергә карамастан элемтәләрне үзмәскә кирәк, аларны үзмәү генә түгел, тагын да ныгыту өстендә эшләргә кирәк һәм бу миңа калса бик көчле, кызыклы
кызыклы сәер эшләп ятасыз сез анда, молодцы. Бик зур рәхмәт, Иршат абый. Шуннан да без бердәм һәм шуның өчен без көчле. Шуңа күрә без сәләт. Бик зур рәхмәт, без бик шат идек сезнең белән күрешергә. Пока, Иршат абый һәм Җәннәт синең белән тиздән сәләт аланында күрешербез дип уйлыйм. Хәерле кичләр телибез һәм әлегә сезнең белән сау булашабыз. Пока. Пока-пока. Димәк, дуслар, сәгать инде 6 тулып 50 минут. Димәк, безнең 1 минуттан диярлек башланачак ябылу тантанасы. Әйдәгез тагын бераз комментарийларны карыйк әле. Илшат абый, сезнең белән эшләр өчен нинди сәләт кирәк дип язганнар. Миңа калса, Илшат абый ул бик ачык кеше һәм сез аңа турыдан яза аласыз һәм ул сезгә җавап бирер. Һәм инде Азнакай сәл кеше, ин сәләтле кеше. Миңа калса, беләсезме, сәләттә барыбыз да сәләтте һәм күбрәк әйдәгез комментарида сәләт дип язык. Сәләт сүзен, чөнки без барыбыз да сәләтле, шулай бит. Димәк, дуслар, безнең белән хәзер турыдан-туры эфирда булачак Җәүдәт абый һәм шулай булачак турыдан-туры эфирда Сәләт яшьләр үзәгенең директоры Айгөл апа Габдрахманова һәм бергә без үткәрәчәкбез ябылу тантанасын. Һәм инде шуны да әйтергә кирәк, безнең шулай ук флагны төшерү чарасы да булачак һәм без барыбыз да бу чараны көтеп калабыз. Һәм монда тагын берничә комментарийлар бар. Ана теле белән бергә чит ил телләрен дә бел. Җир йөзендә ни дисән? Дә иншәп алан сәләт тел. Бик зур рәхмәт шушындый комментарий өчен. Һәм инде Илсияр апа Хисматова безгә язган: "Эх, дуслар, шундый рәхәт форумга барып кайткан кебек." Мондый комментарийларга безгә көч биреп тора, шуңа күрә языгыз һәм без аларны укыячакбыз. Сәләт мәхәббәт дип язган безгә Инҗа апа Шарипова. Тахир абый, мин шундый текә дип язган кемдер. Син чыннан да текә, әлбәттә. Димәк, әйткәнемчә, хәзер безнең башланачак ябылу тантанасы һәм без көтәбез Җәүдәт абыйны һәм Айгөл апа Габдрахмановның безгә кушылуын һәм инде бергә башлаячакбыз. Шулай ук Лейсан Зариповадан бар безнең комментарий: "Бер мизгел гайрәттә, ике мизгел гайрәттә, гомер буе гайрәттә." Алга таба барабыз. Сабаны күрмиләр дип язганнар монда. Нәрсәне күрмибез без? Аха, күрәм. Без саба, хей дигән бер комментарий бар. Шыршылар, бик күп шыршылар. Һәм инде сәләт в самом сердце дип язганнар. Сәләт ул чыннан да йөрәкнең менә монда. Русча әйтмешли тут дигән бер мем да бар иде. Шулай бит, сәләт нәкъ менә тут. Алга таба барабыз. Абый форумда төрек теле дәресе буламы сездән? Әгәр дә сездән теләк булса, дуслар, минем кулдан нәрсә килә, мин аның барысын да сезгә бирергә әзер. Шуңа күрә әлбәттә ник булмасын. Актаныштан сәламнар җибәрәләр безгә. Илназ абый Насретдинов Актаныштан яза безгә һәм сәламнар җибәрә. Сәлам Илназ абый. Безнең белән булуыңа біз бик шат. Рәхмәт сәләт дуслар өчен дип яза безгә Лейсан апа Шайхуддинова. Биләр каласы алма. Алма дигән сүз не бери дигән сүз түгел, алма. Ягъни яблоко. Алга таба барабыз. Монда Биләр каласы шулай ук дәвам итә безгә җибәрергә алмаларны. Һәм инде мин күрәм Җәүдәт абый әзер һәм Айгөл апа әзер һәм без әкрен генә күчәбез ябылу тантанасына. Сәлам, Җәүдәт абый. Сәлам, Тахир. Сәлам, сәлкешләр. Сәлам, сәләт иле. Һәм чынлап көне буе бүген сезнең белән бергә тантаналы да, дулкынландыргыч та, рәхәт тә, шул мөхиттә сәләт илендә булдым һәм һәр вакыт сезнең кебек, сездә дә шулайдыр, йөрәгемдә, үзәгемдә Биләр иде. Биләрдә йөргән кебек сезнең белән бергә. Менә ничектер шул вакытта Биләр өстендә чыккан кош кебек, канатлар белән бергәләп, ничектер шунда да һәм шуны өстән дә күргән кебек булды. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, Җәүдәт абый, сездән бу сүзләрне ишетү бик җылы килә һәм безнең белән булганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Хәтта дөресен әйткәндә сез һәр чак безнең белән. Җәүдәт абый, димәк, көне буе бүген үткәрдек сәләт онлайн җыенын һәм инде ниһаять ябылу тантанасы вакыты да килеп җитте. Һәм инде безнең белән бергә шулай ук бүген Айгөл апа Габдрахманова һәм Айгөл апа сүзне Ике сүз әйтергә бир әле, мин чөнки хисләремне белдердем. Әмма әгәр исеңдә булса, һәр вакытта әлегә кадәр 23 ел мин сүзләрне ничек иттереп
Bilerini selamlap, biler çeşme ruhun, tavuk ruhun selamlap başlagan bulsak, tamamlaganda rahmetler bilen tamamlaydım. Mine bu yolu da aytasim kile rahmetlerimni. Birden mine her çıkış yasagan kişi ettiler bit. Şınşınlap jıyında oturabız. Şınşınlap birgelep ütkergen kibek hatta unutulup gitemiz bu biz elektron tigi şilterler büyüklüğünde şilterlerde ekanimizni. Şınşınlap siz birleştirdigiz. Bir-birimizge tağdan ıgrak beylediniz. Bizni bir-birimizni kütübimizni tigi bir kütkanni, jayga umtulganni tağda nıgıttınız. Rahmet mine bu bugünkü bayramni barımız içinde bugünkü birinci jıyınni, şilterdagi birinci jıyınni uyuşturuşlarga barınızını birge alıp etem. Bu prekrasny, aybet komanda. Men her biringizni ko'z oldimda tutam bilem, alıp barışlarda. Türlü şaralar ötkərişlerde. Bu şaralarga bilem tigi aylap atnalap yıklamışa bu bugünkü motor şarаны әзерләүчеләр de barımızda. Balalar birinci şiratda üzerinin alanları bilen, üzerinin jitekçileri bilen hem bizning aydamanlar, bar jitekler üzlerini ko'rsatdilar. Yani barsı içinde barlık komandaga, barlık katnaşıcılarga, barlık jıyınны mine şunday tirip yuqarı derecede ötkərişlerge zor rahmet. Teknik yağından da is gitmeli. Nişik görünüyor ol şınlap tigi bir-birine tutunup bir-birin bilen in bulgan kibek tesirli hisler buldu. Mine munda endi men nıqta koyam. Rahmet aytib barımızga da. Hali devam ete bizning yabulu tantanasından da flak düşkenden soň da bizning hali devam ete tagın motor şaralar var. Hemme katnaşucuga rahmet. Mine şularni uyuşturuşuga rahmet alga tabada bilen men de sizning bilen huzurlanıp otururman. Hem bizning hiçsiz bugünkü birinci şilterli uchrashuvimiz, jiyinimiz tamamlana, ama bizning men ko'rib turam. Bizning birlashuvimiz, bizning bir-birimizga baylanuvimiz davom etadi. Har vaqt shulay birga bo'laylik, birdan bo'laylik. Rahmat. Bik zo'r rahmat Joyat abi. Hozirgi vaqtda kommentariyalarda bik ko'p kishi sizga rahmat bildirsalar uchun. Menda qo'shilам bik zo'r rahmat. Ham endi aliga biz sizni bilan Joyat abi hisoblashamiz, ham yopiluv tantanasini davom etishamiz. Bik zo'r rahmat. Rahmat Joyat abi. Demak, qadrli do'stlar, bizni bilan to'g'ri efirda Adib Almirida hamda yopiluv tantanasini davom etish uchun birga chaqiramiz ham Olimtaga kiramiz Salat yoshlar o'zagining direktori Oygul opa Gabdurahmonova bilan. Hamda Oygul opani ketgan orada bir necha sekund bor sizning kommentariyalarni o'qib olirga Javdat abi oznaqaydan rahmat. Yoratamiz shunday ham ko'pgina yuraklar. Salat uchun zo'r rahmat. Rahmat sizga Javdat abi, Imankay munda, Alsuapa Ganeyeva. Demak, do'stlar, kommentariyalar bek shab, hamda muhabbat ko'ruv, salatni ko'ruv bek quvonish. Demak, do'stlar, biz olg'a tava boramiz, ham endi yopiluv tantanasini davom etdik, ham tamomlash uchun ketamiz. Birida yoshlar o'zagi, Salat yoshlar o'zagi direktori Oygul opani ham u endi bizning bilan. Salam Oygul opa. Salam Tohir, salam salatlilar, salam salat. Oygul opa, demak biz endi yopiluv tantanasini kelib yetdik. Ham endi yopiluv tantanasini o'tkazish uchun, rasmiy ravishda yopiluv tantanasini o'tkazish uchun sizni singma beraman Oygul opa. Birinchidan rahmat sizlardan boshlaysi kelar. Rahmat shunday motor kun uchun, rahmat shunday hislar uchun, rahmat shunday holat uchun. Ham rahmatlar albatta eng birinchi shiratda mana shu muhitni buldirishi bizning yaratgan salkishlarimizga, ham bizning aydamonlarimizga bek zo'r rahmat bizning boy jetaklarimizga, bizning uyushtiruvchilarimizga, bizning bilan bugun bo'lgan qo'noqlarimizga, ustozlarimizga, do'stlarimizga. Bu shunlab da tarixiy mezgil, bu bek shab ham bek yaxshi eksperiment deb aytsak da bo'lar bizning uchun, chunki bir nindi vaziyatga qaramaycha, bir narsaga qaramaycha yiroq oralarni yaqin etib, bugun bizning Tataristonning turli rayonlaridan salkishlarimiz, bizning regionlarda bo'lgan salkishlarimiz, bizning hatto chet elda bo'lgan
Сәләтлеләребез без алар белән дә элемтәгә чыктык. Алар туры эфирда да безнең белән менә чып-чынлап сәләт мөхитен булдырып, чып-чынлап бер дулкында булып, менә шәмшикләрдә әйтәбез бит, элемтә бар, ул элемтә сизелә, ул ныгый бара һәм рәхәт, шәп, менә шушы сүзләрдән башка бер нәрсә дә әйтәсе килми. Менә рәхмәтләр, менә әйтеп узган һәрбер кешегә, һәрбер безне караучыга, әти-әниләргә әлбәттә, сәл кешеләрнең ялларын безнең белән бергә үткәргәннәре өчен менә барлык сәләт дөньясына рәхмәт. Һәм инде һичшиксез безне кызу җәй көтә якын арада. Һәм шушы җәйне инде без күптәннән башладык һәм бүген минемчә якынайттык. Хәтта табигать та бүген шундый елмая, кояш иде көн дәвамында. Менә хәтта сизми дә калдым, хәтта менә безнең онлайн җыйынның ябылу тантанасына килеп җиттек һәм хәзерге вакытта аны хәтта рәсми рәвештә теге ачтык кына кебек инде ябасы бар. Бу ябылу условный гына, чөнки бар нәрсә җәйге кампания ачыла гына, шуңа күрә шул хәзерге вакытта әйдәгез рәсми рәвештә һәрбер сәлкеш, һәрбер әйдаман хәзер менә бер дулкында сизелә, чынлап та һәм әйдәгез башлыйк. Шулай итеп, беренче сәләт онлайн җыйынын ябылыр өчен иң беренче булып, менә шундый безнең тантаналы мизгел сәләт әләмен төшерергә. Шулай итеп, безнең беренче онлайн сәләт җыйыны ябык дип игълан ителә. Әфәрин, рәхмәт, бик зур. Айгөл апа, димәк, шуннан да инде рәсми рәвештә безнең форумыбыз тәмам, ләкин әле күп кенә чаралар калды, шуңа күрә тамашачылар, без сезнең белән әле саубуллашмыйбыз. Айгөл апа, бик зур рәхмәт безнең белән булган өчен. Хәерле кичләр, әлегә синең белән саубуллашып торабыз. Әй, дуслар, димәк, рәсми рәвештә безнең форумыбыз тәмам, ләкин инде әле генә әйттем, безнең тагын чаралар булачак. Әлегә комментарийлар укыйбыз. Лучшие әйдаманы в Самаре, мәхәббәт. Барлык оештыручыларга да рәхмәт сүзләрен әйтәм. Һәм инде шәп форум булды бу дип яза безгә Эльвина Алимова. Сәләт сабак кыздыра дип яза безгә Азат Башаров. Искиткеч, дип язган безгә Самара аланы. Димәк, дуслар, дәвам итәбез. Тагын берничә минут бар, шуңа күрә әгәр дә бу форумда әйтер сүзегез калган икән, ул сүзләрне языгыз комментарийларда. Илнар апа супер дип язалар монда. Һәм инде шәп булды дип яза безгә Сөмбел. Бик зур рәхмәт. Димәк, дуслар, мин искә төшереп китәм, берничә мизгелдән безнең башланачак интеллектуаль турнир. Әлегә комментарийлар монда Тел и шәхес лучшие дип язалар. АЗН, рәхмәт, тушки. Очень жаль, что так быстро время летит дип яза безгә Алинка, Малинка. Шуннан да вакыт бик тиз үтә, ләкин Мансуланма, Алина, чөнки димәк без бик тиздән күрешәчәкбез сезнең белән инде шын-шынлап биләр форумында. Сәләт иң шәп җыелма, иң шәп команда дип яза безгә Азат Башаров. Без бердән без көчле, сәләткә без рәхмәтле дигән сөрән килде Илнара Фахриева. Рәхмәт сезгә сәләт өчен дип яза безгә Камила Димухаметова. Онлайн форумнан соң тагын да ныграк бар сәләт кешеләрен кочаклыйсы килә дигән комментарий килде. Һәм инде күп кенә комментарийлар килә бара. Раушан белән Илдус абыйлар лучшие дип язганнар безгә. Самарга киләсезме, Тахир абый дип язганнар. Әлбәттә киләм. Чакырсагыз барлык аланнарга да киләм, ләкин ул алан сәләт тел аланы вакытында булмаса. Чөнки әле сәләт телгә дә барып кайтасы бар. Без галәмнән дип язалар Алсу Валиева. Үзегезгә һәм барлык оештыручыларга имәнкә яланыннан зур рәхмәт ди Диләр апа.
Һәм инде Таһир абый әйдәгез Самарага кунакка. Әйдәгез, әлбәттә, бу самоизоляциялар беткәч, барлык аланнарга да барып кайтырмын дип уйлыйм. Бик зур рәхмәт чакыруыгыз өчен. Димәк, дуслар, тагын бер комментарий бар. Бик күңелле үтте бу көн. Рәхмәт ди безгә Дилә Галиева. Димәк, дуслар, мин дә сезгә үз рәхмәтләремне белдерәм. Сезнең белән булу бик күңелле иде. Һәм инде мин үзем хәзерге вакытта туры эфирдан чыгам һәм туры эфирны тапшырам. Елларча безнең форумда үткәрелгән интеллектуаль турнирларының җитәкчесен, ул да булса Анна апа Шарафеева, нәкъ хәзер биредә туры эфирда башлаячак интеллектуаль турнирны. Шуңа күрә бераз шоколадка ашап алыгыз, чөнки хәзер бераз баш миен эшләтеп аласы булачак. Дуслар, без кичке чараны башлыйбыз һәм мин сүзне бирәм Аня апага. Киттек.
Барахазгадай салям, салят. Очень рада вас видеть. Я уже в прямом эфире, а это значит, что еще немного и у нас с вами начнется интеллектуаль мероприятие. Это интеллектуальный турнир в формате квиз. И в прямом эфире я буду вещать не одна, а к нам присоединится многоуважаемый гость. С минуты на минуту мы пригласим его к нам, вы тоже увидите. Как вы думаете, кто это будет? Кто сегодня наш уважаемый, загадочный гость? Пока мы ждем нашего гостя и ваши ответы, я хочу спросить, какие аланы уже смотрят нашу трансляцию. Вот, я хочу, чтобы вы написали в комментариях название вашего алана, что вы действительно готовы, что ваша команда собрана, что ваш Zoom уже запущен, что вы готовы играть. Может быть, у вас от алана несколько команд, есть те энтузиасты, которым просто захотелось поиграть, может быть, есть те ребята, которые отвечают сегодня за интеллектуальную движуху и представляют свой алан. Я хочу, чтобы вы мне сказали, здесь или вы не здесь. К нам зарегистрировалось 17 лагерей официально на это мероприятие. Мы вас всех ждем. Вижу, уже пошли. Я тоже очень рада вас видеть. Акбуре, Самара, Саба, Раушан, Рух, Саба. Очень много Саба сегодня. Санак, вижу, классно, отлично, я вижу, что вы все у экрана, я вижу, что вы все заряжены, что вы все готовы. Мы тоже сегодня готовы, мы тоже сегодня заряжены. Мы подготовили для вас очень интересные и необычные 3 тура. У нас будет именно 3 их, все они будут графические. Вот, о правилах перед каждым туром мы будем рассказывать подробнее. Я, наверное, вкратце пока расскажу вам про структуру нашего турнира. Сейчас в чатах вашего алана уже должны находиться ребята из моей команды. Они будут синхронно по времени высылать вам и дублировать те задания, которые будут появляться на экране. Также перед каждым туром ребята будут присылать вам ссылку на форму, где вы должны будете заполнить ответ. Эта же ссылка прикреплена в профиле в Салят на все 3 тура, на всякий случай, если вы потеряете или если вы, например, не входите в беседу алана какого-то еще пока что, у вас есть возможность зайти на профиль Салят в Инстаграме, и в прикрепленных ссылках у вас будет ссылка на мультисылку, ссылка в ссылке. Вот, и вы сможете, значит, там же есть ссылка и на прямую трансляцию, там же есть ссылка на все 3 тура, чтобы вы могли отправлять туда свои ответы. Пока формы для ответа все открыты, но с завершением нашего времени для каждого тура ссылки будут закрываться. Поэтому очень внимательно, пожалуйста, следите за таймингом, откройте заранее все ссылки, я вам советую это сделать. Пусть они будут открыты в браузере, пусть они будут открыты у того человека, который заполняет ответы. Договоритесь сразу, кто это будет, капитан или доверенное лицо, которому капитан делегирует эту обязанность. Вот. Я надеюсь, вы получите большое удовольствие и кайфанете, потому что, я считаю, что такие вещи надо делать кайфуя. Должно быть весело, вы находитесь в окружении друзей на нашей движухе интеллектуальной. Да, я надеюсь, вы заряжены, я надеюсь, у вас классное настроение. По крайней мере, по тому, что происходит сейчас в комментариях, я вижу, что просто что-то нереальное творится. Мы готовы показать вам нашего гостя, чтобы он присоединился к нам в эфире. Итак, здравствуйте. Салям, Борис! Здравствуйте, добрый вечер, салям, салят. Очень рада вас видеть. Как ваше настроение? Как добрались до мероприятия? Добрался. Прошел из одной комнаты в другую и, собственно, добрался. На самом деле, очень все хорошо, друзья. Очень рад, что у нас с вами сегодня такая замечательная встреча. Очень рад, но снова хотя бы так в виртуальном пространстве увидеться с Салятом, со всеми замечательными ребятами и преподавателями. Мы тоже очень рады вас видеть и надеемся, что у нас летом тоже будет движуха, и надеемся увидеть летом. Друзья. Расскажите, как ваше настроение? Все замечательно, все замечательно, на самом деле, успешно перебираемся в онлайн, да, потихонечку, и интеллектуальные игры тоже, и общение, и какие-то мастер-классы, так что, друзья, думаю, что у вас сегодня был насыщенный день, да, я же прав, сегодня весь день у нас идет трансляция с лета, так что, вот, но у нас с вами ждет еще и насыщенная интеллектуальная игра, друзья, всегда по традиции с лета вечером у нас интеллектуальная игра. Итак, Борис, по поводу интеллектуальной игры, смотрите, у нас 3 тура,
каждом туре 7 вопросов, то есть максимально можно взять 21 очко. Как вы думаете, ваш прогноз? Максимальное количество баллов, которые возьмет команда-победитель? Это интересный вопрос. Ну, давайте скажем 18. Вот мне кажется, что по одному очку в каждом может пустить команда, да, победитель, а больше, мне кажется, можно и не отпускать. Вот можно и не отпускать. Но вопросики интересные, друзья, вас ожидают. Ну, в общем, вот вам прогноз от Бориса Белозерова, что вы можете допустить такую маленькую погрешность в каждом туре, и если вы наберете 18 очков, скорее всего, вы с большой долей вероятности Я почти уверен. окажетесь впереди. Так, ну что ж, я готова начать. Борис? Ну, да, все замечательно. Единственное, что у нас вопросы на экране будут появляться. Сейчас у нас, правда, первый конкурс, в котором немножечко все будет по-другому, но дальше это будут текстовые вопросы. Да, у нас будет значит, основную часть нашего экрана будет занимать презентация с нашими вопросами, и наши голоса, скажем так, уйдут немножко вниз. Ну вот, друзья, так что вот на это ориентируйтесь, вот так все примерно и будет выглядеть. Вы сказали, что первый тур отличается от всех остальных. Совершенно верно, Анна, да. Друзья, первый тур у нас будет графический. У вас будет, сколько у нас получается, 7 картинок. Нужно будет разгадать, что же там у нас изображено на этих картинках, но не просто что, а вот есть некоторое задание. Давайте, может быть, уже посмотрим на этот конкурс, да? Единственное, что я хочу услышать от лагерей, все ли лагеря готовы, то есть все ли открыли форму, у всех ли работает Zoom, вот. Ага, по комментариям. Да, я вижу, что все собрались. Вот, давайте тогда посмотрим на нашу презентацию. Итак, первый тур, как вы и сказали, графическая раздатка. И тема этой графической раздатки – личности на букву «Д». Личности на букву «Д». Личности на букву «Д». Да, вот видите, друзья, не только картинки, но и есть задание, это все-таки личность, да? Ну и буква «Д», конечно. Буква «Д» — это то, что обязательно вы должны использовать в своих ответах. Это подсказка большая, так что вы можете уже начинать перебирать у себя в голове, кого же вы знаете на букву «Д». Да, мы готовы вернуться к картинке, чтобы мы разгадывали, что же у нас за личности-то, которые на букву «Д». Вот, и мы готовы дать 7 минут командам на то, чтобы заполнить форму с ответами. Итак, давайте мы покажем картинки, ну а мы в эти 7 минут, может быть, немножечко пообщаемся, давно мы с Анной не виделись, и с удовольствием тоже пообсуждаем, что же там может быть. У нас вопросы. Кстати, у нас от ребят для вас есть вопросы, раз уж вы затронули эту тему. И давайте сразу тогда с места в карьер, вот так. Итак, я думаю, очень-очень-очень популярный вопрос сейчас для вас, учитывая, что мы с вами все находимся на самоизоляции. Топ-3 занятий, которыми вы занимаетесь, наверное, в течение дня. Ну, ожидают все, что я скажу, что я читаю и занимаюсь чем-то продуктивным. Чтение входит в топ-3, но, пожалуй, где-то на 3-м месте. В основном я играю в компьютер, если честно, в свои любимые стратегии. Вот. И еще я занимаюсь йогой и прочим спортом. Стараюсь каждое утро не пропускать, потому что тяжело сейчас без возможности подвигаться, без возможности куда-то сходить. Нужно себя поддерживать в форме. Вот это сейчас было очень неожиданно, ну то есть как бы не то, что вы занимаетесь спортом, конечно же, а то, что прозвучало такое слово, как йога. И давно вы занимаетесь йогой? Ну, я занимаюсь ей с переменным успехом с детства, вот, моя мама большая поклонница, поэтому я стараюсь, вот сейчас делаю утренний комплекс и иногда пытаюсь сделать мощный такой вечерний, но не всегда получается. Тем не менее, стараюсь, друзья, это доступно всем, это отличная домашняя практика, которую вы можете грузить в свое тело, потому что без нагрузки не получится. Ага, ну я на самом деле с вами разделяю точку зрения, потому и это что прекрасно. Я тоже практикую йогу, и вот я была полгода последней в Индии, мы, конечно же, что еще делать, заниматься? Даже так, ну вот Индия — это интересно, конечно, да, ну когда-нибудь мы снова сможем в Индию поехать, но пока что дома. Пока что дома. У меня есть... мы готовы перейти к первому туру. Итак, мы напоминаем, что тема нашего турнира — это невероятная история буквы «Д», а тема первого тура, мы готовы ее тоже уже транслировать на экран. Итак, друзья, первый тур — это у нас личности на букву «Д».
Напоминаю, что вы можете уже думать, кто там может быть на букву «Д» и кто же может быть загадан в этих картинках. Личности всех времен, абсолютно любые личности, но вы однозначно всех их знаете. Итак, что же это за картинки? Друзья, у вас есть 7 минут, правда? Да, у вас есть 7 минут. За последние 30 секунд мы включим таймер, который покажет, что у вас осталось только 30 секунд от этих 7 минут. И, значит, после этого у вас будет еще 10 секунд, чтобы отправить форму. С тех пор, как таймер истечет, получится, что вы больше не сможете отправить ответы на Так этот. что, друзья, будьте внимательны, не опоздайте. Ну что, как дела, Анна? Очень рад видеть, всегда приятно встречаться на полях Сорета. И не говорите, Борис, очень приятный, на самом деле, даже повод встретиться в онлайне, это провести интеллектуальную движуху, тем более для детей, которым это интересно. У меня... Вот. Да, это здорово, это здорово. Вот. Ну, у меня в целом тоже неплохо, очень рад присоединиться в таком формате. Но давайте все-таки немножко посмотрим на эти картинки, они интересные, да, такие прям симпатичные. Вот, например, вторая картинка, что я там вижу? Вот, наверное, то, что можно увидеть дома почти у каждого, только с небольшим изменением. Вот, да, вот очень важно. Мне кажется, что вы у себя, может быть, такое и найдете, но вот известный человек, у него вот это вот было много. Того, что вы на второй картинке видите. Сказать, что если будут у нас в комментариях появляться ответы по этим картинкам, во-первых, не факт, что вы отвечаете правильно, то есть вы можете сбить других ребят, но для тех, то есть если вы из какого-то Алана, то мы этому Алану полностью аннулируем балл, если мы увидим ответ в комментариях нашей трансляции. То есть тут все жестко, так же, как на всех турнирах, за любые подсказки Алан дисквалифицирует. Да, друзья, это приравнивается к выкрикам, да, из зала, из толпы, не стоит так делать, друзья, давайте будем соблюдать фейерплей и не мешать нашим Аланам соревноваться. Для них это, как всегда, очень важно. Я знаю, как важны интеллектуальные игры для солетовцев. Так. Мы с вами общались по поводу второй картинки. Да, но второй там, мне кажется, это уже все понятно. А вот что мы думаем, например, про картинку номер 5? Она вот такая яркая, довольно большая, в левом нижнем углу. Я вижу две толпы. Почему-то они разделены между собой, ну, видимо, на мужскую и женскую половину, но мужская явно преобладает. Да, и еще видим, что два кресла, но одно занято, а второе свободно, как будто ждет кого-то, да? Вот я так это трактую. Я, в принципе, да, с вами солидарна. С другой стороны, может быть, уже кто-то ушел. Может быть, и ушел, да, может быть, и придет. Но кресло явно вакантно. Так, хорошо. Например, бросается в глаза явно все-таки преобладание мужской аудитории над женской. Это верно. Всего три дамы, да, у нас, по-моему, там есть прям даже точное число. Это, наверное, важно, друзья. Можно над этим подумать. Так, что еще у нас здесь интересного есть? Мне, как по цветовому решению, нравится картинка номер 7. Номер 7. Очень симпатичная такая картинка, да? Такая приятная, лаконичная. Да? Ну что же там происходит на этой картинке? Это некий круг, либо как с вершинами. В каждой вершине можно наблюдать картинку, и между этими картинками мы видим знак равно. То есть что-то такое, вот эквивалентность какая-то, да, у нас выходит? Да, и можно еще, кстати, провести такую параллель с круговоротом природы. Да, действительно, есть это такое, да. Подумайте над этим, подумайте. А вот четвертая картинка, кстати, прямо в середине, что это? Это экран, и на нем какая-то группа людей. Все, что я вижу пока, да? Ну и букву нужно последнюю убрать по правилу ребуса. Вот так вот, мне кажется. Да, то есть явно ребус. Ну, может быть, это запятая имеет какое-то другое загадочное значение. Может быть. Может быть. Я, кстати, хочу сказать, что у нас уже прошло 2,5 минуты от этого тура. Да, то есть уже у нас треть времени гарантированно истекла. Так что, друзья, уже что-то вы должны были разгадать, и желательно уже перебираться ко второй половине, я бы даже сказал. А я напоминаю для тех, кто у нас пишет подсказки в комментариях, что мы тех ребят из Аланов, которых они выступают, мы будем аннулировать командам
баллы. Друзья, лучше пишите хорошие пожелания, пишите ваши кричалки. У каждого Алана же есть кричалка, вот вы ее можете тоже, друзья, писать в чат. Это будет самым лучшим решением. Поддерживайте своих, а не пытайтесь их сбить соперников или помочь своим. Это нехорошо, друзья. Действуйте в рамках правил, и все получится. Угу. Прошу прощения, вы, по-моему, меня уже сакцентировали на какую-то другую картинку. Вот. Мы обсуждали 4-ю, но можем, например, сразу вот 1-ю мы еще не обговорили, она ведь 1-я, тоже интересно. Ну вот, кстати, это любопытно, мне кажется, прям такая одна из непростых загадок, то есть посложнее, мне кажется. Ну, они все такие, знаете, мне кажется. Так, у меня есть для вас новость. Да. Предложение. У нас есть такое предложение. Давайте сделаем первый тур немножко разминочным в связи неких технических сложностей. Давайте. Я думаю, можно из этого сделать классную разминку для ума, посмотреть, насколько слаженно работает команда, насколько хорошо работает техника, то есть, может быть, там... Это тоже правда, да, мне кажется, это нормальная история, но вдруг, если у нас будет какое-то прям равенство, то и результаты могут как-то сказаться. Тоже бывает. Так что будем акцентировать внимание на 2-м и 3-м турах. Вот, все так, дорогие друзья. Ну, как бы от этого мой прогноз вряд ли поменяется по результату, да, так что все, увидим, как оно сработает. Да, ну что у нас еще осталось? У нас осталась еще картинка номер 6 и номер 3. Вот что мы не обсудили совсем. О, это моя самая любимая картинка и самое любимое задание из этого тура. 3. Да, это прекрасно, друзья, здесь действительно все очень лаконично, но вы видите, поверьте, все, что вам нужно. Помните тему у нас, напомню, личности на букву «Д», и подумайте, что же перед вами, что же вы видите. Можно визуализировать, да, данную ситуацию? Конечно, ну вот у вас даже прямо картина, да, вот вы можете прям подумать, что же это такое, вот как вы это назовете, и ответ в этот момент придет к вам. А знаете, что она мне напоминает? Ну-ка. Вот у нас всегда интеллектуальный турнир же проходит вечером, и мы приезжаем к нему тоже, чуть-чуть заранее. И вот я вспоминаю вот эту дорогу в Белярск, когда ты едешь, ты понимаешь, что у тебя впереди будет интеллектуальный турнир, уже садится, возможно, даже солнце. Ох, прекрасно, такие приятные воспоминания. Действительно похоже, это вот большое поле, да, это все очень здорово. Да. Так что, друзья, вот заодно можете поностальгировать по лету и попредвкушать следующее лето для тех, кто приедет в Сэлет. У нас, кстати, остается буквально минута до конца тура. Вот, и я предлагаю уже больше не подсказывать, можно... Я хочу задать вам еще один вопрос. Ну-ка, давайте, интересно. Я хочу задать вам еще один вопрос. А в это время могут ребята писать, кому они хотят, например, там, передать привет, пожелать удачи, за какую команду они болеют, и мы тоже это потом прочтем. Итак, у меня вопрос такой. Кем вы хотели стать, когда были подростком? Задает вопросы Салькеши из Алана Салят Рухият. Привет, Рухият. На самом деле это интересный вопрос. Сначала хотел стать профессиональным спортсменом. Я увлекался шахматами, и теннисом, и футболом. Потом я учился на физико-математическом профиле, хотел стать инженером. И вот с этими мыслями примерно я заканчивал. То есть я хотел заниматься чем-то таким инженерным делом, физикой. Ну, в итоге получилось немножечко в это дело погрузиться, но затем сменил профиль деятельности. Так что, друзья, по-разному очень бывает. И не бойтесь, если у вас меняются предпочтения вкуса, это нормально. Это нормально. Вы очень разносторонняя личность, я вам скажу. Ну, это и плюс, и минус, Анна, вы же понимаете. С одной стороны, действительно есть много вещей, которые интересны, а с другой стороны, ты ни в чем не чувствуешь себя вот прям глубоко и уверенно. Но всего есть плюсы, всего есть минусы. Мы готовы, на самом деле, уже пустить обратный отсчет в 30 секунд. Для этого... Поехали. Вот. Мы его мысленно уже... Ага, мы его не запускаем не только мысленно. Отлично. Все хорошо с этим. Ну что, друзья, последний взгляд на картинки, последние догадки, и начинайте уже заполнять форму. Не советую в самый-самый последний момент ее отправлять, вдруг что-то пойдет не так.
Да, но в любом случае после истечения таймера у вас будет еще 10 секунд, через которые наша форма закроется. Вам нужно будет переходить к форме следующего тура. Так что будьте аккуратны. У нас, кстати, по поводу приветов очень активно ведет себя Алан Салет Хайрет. Просто болеют за своих яростно. Молодцы, молодцы, Хайрет, молодцы. Всех языках, и на татарском, и на русском. Если увижу еще на английском, может быть, и на французском, хоть и Алан не языковой. Ну что ж, время у нас истекло. Обратный отсчет, да? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, все, друзья. Время истекло. Я готова передавать вам право, то есть у нас все, форма закрыта, и я готова передавать вам право обозначить ответ на первую картинку. И, наверное, ну что ж. Да, давайте посмотрим, друзья. Это на самом деле интересный ребус, я его тоже поразгадывал. Видите, с правым верхним углу у нас такой кружочек. Что это у нас? Ну, на Луну похоже, правда? На Луну немножко похоже. И у нас стрелочка, что она показывает, в данном случае направление движения. Человек под Луной идет, но как бы в противоположную сторону. Надеюсь, что все узнали знаменитую лунную походку Майкла Джексона, друзья. Майкл Джексон. Правильный ответ на первую картинку. Если вы дали именно так ответили, то вы можете писать это в комментариях, делиться с нами своими успехами, а мы переходим ко второй картинке. Что вижу на ней я? Я вижу шкаф. Ну, я, в принципе, везде вижу шкаф. Действительно, вокруг нас дома шкафы. Да. И в шкафу я вижу очень много одинаковой одежды. А что же это за одежда, Анна? Что же это за одежда? Это джинсы, это черная водолазка, и рядом стоят кеды. И кто же носил все это? Человек, который представал перед нами в одном и том же образе, но все равно он входил в топ, и его мысли всегда были просто впереди. Это Стив Джобс. Стив Джобс, друзья, это правильный ответ. Если вы правильно справились с этим вопросом, вы большие молодцы. Так, третья картинка, да, давайте посмотрим на нее. Очень хорошая загадка. Люблю лаконичные вопросы, вот где одним, так сказать, элементом можно все показать. Посмотрите, друзья, видите вы что? Ну, дорога идет, и вот туда, на горизонт она идет, она уходит вдаль, друзья, вдаль. Это Даль, Владимир Иванович Даль, составитель словаря русского языка. Это он, друзья. Очень красиво. Переходим к четвертой картинке. Вы правильно заметили, что здесь изображена компания друзей, конкретно даже из сериала с одноименным названием «Друзья». Если мы уберем запятую, то есть мы уберем последнюю букву, то мы получим... Получим Александра Аврамовича, да, Анна, правда? Александр Друзь, правильный ответ на четвертую картинку. Верно, друзья, если вы справились, вы молодцы. Так, ну пятая. Вот мы много обсуждали пятую картинку. Ну, в принципе, здесь все разложили. Мужчины, там их очень много было в этом кресле. Женщин очень мало. Я вот только Анастасию Ивлееву помню, а вот еще двоих не назову. Так, а кто же сидит в этом кресле? Сидит человек, который интервьюирует человека в кресле напротив. Я знаю. Это Юрий Дудь. Юрий Дудь, друзья. Надеюсь, что когда-нибудь мы все к нему попадем, и он спросит, насколько мы зарабатываем, и мы ему ответим что-нибудь такое хорошее, положительное. Ну, мы переходим к шестой картинке, да, Анна? Ну, тут все элементарно. Старушка и топор, и это же, конечно... Федор Михайлович Достоевский, друзья. «Преступление и наказание». Я надеюсь, вы не написали Раскольников. Все-таки у нас личности на букву «Д». Да, ну и давайте как-нибудь с седьмой картинкой разберемся, да. Вот что же там, у меня немножко, кстати, из-за интерфейса телефона картинку я не до конца вижу, поэтому если вот вы, Анна, расскажете мне, да, то, может быть, всем будет проще. Ну, расскажем сейчас, как это можно было ответить. Так, ну, в вершине треугольника мы видим человека за письменным столом, то есть он что-то пишет, что-то сочиняет, что-то открывает или что-то изобретает. Дальше мы видим некие даты и некие цифры, и под этим значок Татарстана. И в другой вершине мы видим уже человека, наученного жизненным опытом, который прожил свою... который, скажем так, уже сейчас находится в том возрасте, когда он является источником мудрости, то есть он прошел вот этот вот круг, и это, конечно же, наш уважаемый, любимый Жавдет Абый.
Да, ну, друзья, вот эта картинка, прям вот это вы, я прям вижу его, так что, друзья, даже если у вас не все было видно, поверьте, вы все равно могли угадать, так сказать, этого уважаемого и замечательного человека. Я, на самом деле, предлагаю уже перейти дальше ко второму туру, и, может быть, Поехали, друзья, не будем тормозить. Чтобы у нас было время не писать комментарии, а больше уже отвечать на вопросы. Я готова, да, вот ответы на первый тур вы можете с ними сейчас себя сравнить, и мы переходим сразу ко второму туру. Ну что ж, вот теперь все серьезно, друзья. Соберитесь. Сейчас новое задание. Все сейчас в Твиттере сидят, конечно, но на карантине. А вот вам нужно будет узнать литературного героя по твиту, который мы ему приписали. Да, у вас будет появляться картинка и 30 секунд времени, чтобы дать ответ. И потом сразу следующая картинка и снова 30 секунд времени. Поэтому мы будем очень-очень интенсивно проводить этот тур. Я желаю всем успехов. Итак, друзья, удачи. Ну что ж, я начинаю, наверное. Поехали? Давайте. Итак, первый твит на экране. Лишняя пара носков на самом деле не лишняя. Какой же литературный герой мог это сказать? Поехали. Время и... Носковое движение. Еще на хэштеги, друзья, обращайте внимание. Они могут вам помочь в некоторых местах совершенно точно. Да. Мне даже добавить нечего. Ну, тогда просто подождем. 10 секунд. Единственное, что я могу добавить, что у нас остается 10 секунд. 8, 7, 6, 5, 4, 1. И следующий вопрос. Твит номер 2. Прошу вас. Да, ну давайте я тоже продолжу. Ну зачем же я надел это кольцо? Знал же, что ничего хорошего из этого не выйдет. На хэштег обратите внимание, это важно. Итак, 30 секунд, поехали. Ух. Тут, кстати, вот тут вот очень легко ошибиться. Этот твит, он немножечко такой, сбивает. Неочевидный, да. Скажите мне, пожалуйста, вы же вот этот пакет мы с вами обсуждали заранее. У вас есть в этом туре любимый вопрос? Вот на самом деле этот один из моих любимых, я вам честно скажу, потому что здесь вот нужно на все детали посмотреть, на все детали, и только тогда ответишь правильно, потому что первым неправильные версии в голову приходят. Мне этот вопрос очень нравится, но может быть еще что-то. Следующий твит, Борис, 30 секунд прошли. Давайте, друзья, следующий, третий твит, поехали. Если не знаешь, что надеть, выбирай черный. Опять же, друзья, хэштеги важны, хэштеги очень важны. Я, кстати, могу сказать, что мой любимый твит, он еще впереди. Ну, замечательно, обсудим его, друзья, и вы еще сможете насладиться всей этой красотой. 10 секунд у нас остается на третий твит. Вы должны уже погенерить ваши идеи, может быть, даже сразу вписать их в форму. Но это такой литературный герой, он не только литературный, я вам здесь подскажу, это довольно важно. Ага, мы переходим к следующему твиту, твит номер 4. А вы замечали, что город, в котором я живу, рифмуется со словом «ворона», пишет литературный герой. Хэштег, как обычно, важен. Поехали. Я могу запустить флешмоб за вами. Общаемся телепатически так. Передали правильный ответ. Ну, к любимому Алану. Нам, кстати, пишут в комментариях, Гайрат и Самара прям наперебой друг за другом поддерживают своих ребят. Молодцы, друзья. Так, ну что, уже время скоро выйдет, да, на этот твит, мне кажется. Я думаю, по истечению таймера мы сразу переходим к твиту номер 5. Вот сейчас. И вот он у нас на экране. Так, ну что, может быть, вот этот ваш любимый? С одним портретом-то столько проблем, а вы там по сотне селфи делаете, пишет нам литературный герой. Но здесь даже хэштега нет, да и не нужно, друзья, и так вроде понятно. Кто же этот литературный герой? Да, у нас же, напомню, на всякий случай, может быть, вы забыли, но у нас-то все ответы на букву «Д», невероятная история буквы «Д», так что если вы вдруг об этом подзабыли, напомню, все на букву «Д». У нас остается 10 секунд на твит номер 5. Я надеюсь, вы используете их с пользой. Беляр ворвался в наш чат. Великолепно. Сколько у нас там сейчас людей в чате, кстати, мне интересно. Я не вижу, сколько. Я, к сожалению, количество людей тоже не вижу. Вижу только комментарии. Хорошо, ну ничего. Так, я думаю, что время у нас уже истекло, да? Да, вы правы. Мы готовы переходить к твиту номер 6.
Я уже устал, говорит литературный герой, они все не останавливаются. Кто же этот литературный герой? Поехали. Как вы говорите, обращайте внимание на хэштеги. Азнакай ворвался к нам в чат, активизировался Раушан. Раушан, здравствуйте, вот у нас кто? Саба. Саба. Салят Саба, здравствуйте, салям. Ага. Так, у нас остается 10 секунд на твит номер 6. Ну что, давайте вы закончите этот конкурс, прочитав 7-й твит, да? Какая ответственная миссия. Как раз для вас. Твит номер 7. Я готова. А вам гасконец не нужен? Кстати, вот он, мой любимый твит. Да, он короткий, приятный и очень-очень милый. Краткая сестра таланта, а талант — это Салет. Это правда. Это оно самое. Ну что ж, друзья, надеюсь, что вы с пользой тратите свое время и на все вопросы отвечаете. Остается буквально... Показывают, что у нас 300 человек на трансляции сейчас. Прекрасно. Здравствуйте, друзья. Здравствуйте все, каждый из этих 300 людей. Очень здорово, что вы сегодня вечером с нами, смотрите наш интеллектуальный турнир, участвуете в нашем интеллектуальном турнире. Это очень-очень ценно. У вас есть 10 секунд на то, чтобы дать ответ, еще 10 секунд, чтобы отправить нам форму, и пока я говорила, первые 10 секунд уже истекли. Время оно такое, друзья, быстро уходит. Да. И мы готовы закрывать форму. Все, время истекло. Мы готовы переходить к следующему слайду и объявлять ответы. Ну да, здесь были хитрые вопросы, Анна. Здесь были хитрые вопросы, на которых нужно было так немножечко пошире даже подумать, я бы сказал. Ну, поехали. Мы готовы говорить ответы. Итак, есть ли комментарий к первому твиту? Лишняя пара носков, друзья. Кому же могли пригодиться носки? Сейчас вот по телевизору часто показывают. Это замечательный домовой эльф Добби, друзья. Добби освободился за счет там, носков. Так сказать, подарите своему домовику пару носков, и он будет свободен. Это здорово. Твит номер 2. Мог принадлежать не Фродо, как вы могли подумать, а Дамблдору. То есть... У нас все на букву «Д», напомню, да? Да, то есть здесь речь идет о дарах смерти. Третий дар, он был в кольце, это камень, вот, и из-за которого, в общем-то, когда его Дамблдор надел, ему оставалось жить только год, и поэтому он не пожалел себя, и была вот эта трагическая сцена с Малфоем, со Снегом, с Гарри Поттером. В общем, друзья, это был вопрос похитрее, надеюсь, что вы с ним справились. Третий твит, третий ответ, давайте. Итак, ну вот здесь интересно, друзья, я здесь подчеркнул, что это не только литературный герой, хотя его можно назвать литературным героем, я даже некоторые читал новелизации, как это называется, да, но здесь важно было, на какой стороне, и черная сила, главный, так сказать, использующий силу герой, это у нас Дарт Вейдер, друзья, буква «Д», это очень важно. Так, четвертый твит, ну... С вороной рифмуется у нас Верона, а история, которая произошла на балконе в Вероне, это, конечно, история о Ромео и Джульетте. Буквально год назад был под этим балконом, вот, очень много туристов, я вам там скажу. Мне кажется, перехайплено, как это водится, вот, место. А сама Верона очень красивый город, советую, когда можно будет ее навестить. Ну что ж, пятый твит, что там у нас было? Так, чуть-чуть отключилось, все, я уже на месте. Итак. Ну, про портрет, первая ассоциация, не знаю, как у вас, у меня именно Дориан Грей. Есть такое, очень сразу видно культурного человека, Анна, да, вот у кого портрет, это Дориан Грей. Это действительно Дориан Грей, портрет Дориана Грея доставил немало проблем окружающим его людям, да и самому герою Оскара Уайльда. Так, что у нас в том? Да. Я уже устал, они все не останавливаются. Их сложно остановить, даже если вы странствующий рыцарь, который с ними сражается. Они это ветряные мельницы, рыцарь Дон Кихот, друзья. Который перепутал их с великанами. И последний твит, мой любимый. Ну, давайте, Анна. Д'Артаньян, конечно же. Четвертый не лишний, хотя произведение называется хоть и «Три мушкетера», но четвертый там явно не лишний. Итак, я надеюсь, вы справились все с нашим вторым туром. Мы сразу молниеносно переходим к последнему туру. Это будет третий тур. Правила здесь будут такие же. То есть у вас будет 30 секунд на одну картинку. «Бу зум кемнеке» называется тур. То есть что там будет? Борис, я вам сейчас расскажу. Давайте.
Ну, мы сейчас все с вами общаемся как-нибудь в скайпе или через Zoom, и в Zoom есть такая классная функция, если кто еще не знает, там можно сделать задний фон себе, чтобы было не видно бардак, видимо. Это очень удобно, очень удобно. Вот, и мы подумали, что какие бы такие, скажем так, фирменные или характерные фоны могли поставить себе разные герои существующие, конечно же, и живущие в нашем, или жившие у нас на Земле. Вот, и глядя на этот фон, вы должны будете назвать нам героя. Надеюсь, у вас уже друзья. Номер 3. Вот, вы можете к ней переходить. Готовьтесь. У меня, кстати, какое-то время вот на тренировках нашей команды стоял фон фотографии из клуба, так что я, по сути, сидел за столом, за круглым столом, и все на заднем плане было так красивенько. Это круто. А мы переходим там, на самом деле, был бардак. Номер 1. Итак. Вот он человек в маске, все как положено во время карантина, и за ним фон. Ну что, друзья, поехали, у вас снова есть 30 секунд, я прав? Да. Кто же этот человек в маске? Что же это за фон такой? Что же там вот изображено, да? Вот. Причем он зашифровал свою личность очень конкретно. Надел очки, надел панаму, надел маску. Да, вот прям все так серьезно, друзья. Расшифруйте, разгадайте. 10 секунд у вас есть на этом, и сразу же молниеносно перейдем к вопросу номер 2, фону номер 2. Так, мы уже готовы переходить к вопросу номер 2. Что вы на нем видите, Борис? Ох ты, все так, знаете, немножко расплывается, да, плывет. Вот я бы сказал, вижу часы, вижу слонов, вижу, еще какие-то вот черные такие штучки. Да, вот то, что вы показываете. Ну вот кому же это все принадлежало? Ну или для кого это было неким символом, да, чего-то? Совершенно верно. Итак, у вас остается буквально 3, 2, 1, и мы переходим к следующему картинке, к следующему фону. Тут сложнее. Тут так посложнее, действительно. Ну что? Тут нужно обладать определенным уровнем эрудиции, чтобы связать все элементы на этом фоне. Да, друзья, ну присмотритесь, что вы видите. Вот попробуйте, так сказать, какой-то переход, может быть, сделать, да, вот, или, так сказать, вычленить, что там такое. Ну, такая красивая картинка. Вот эту я бы себе, кстати, поставила на эстетичное. Я могу вам ее отправить, а пока у нас вопрос номер 4. Ух ты! Ну... Вот это, наверное, самый сложный вопрос из всех, которые мы подготовили, но именно поэтому наш корреспондент, который примеряет на себя разные образы, он не просто так в этом экране, вот он добавил себе какие-то элементы. Ну что, друзья, присмотритесь и отвечайте. Вот. И мы, на самом деле, можем потом отправить вам все эти заставки, вы можете их попробовать. Буду их менять так. Оп. И мы меняем на вопрос номер 5. Давайте. Итак, что вы здесь видите? Вижу много микрофонов. Это первое, что я вижу. Вот прям они бросаются в глаза. Ну и вижу фотографии, довольно знакомые. Так что, ну, друзья, думаю, вам они тоже знакомы. Все будет... Как бы я сразу скажу, что фотография — это не ответ. То есть человек не себя поставил на экран. Конечно. Тот вариант. Но он, видимо, очень гордится чем-то или с чем-то связан. Вот. Итак, мы сразу идем к картинке номер 6, фону номер 6. Ну, здесь прям вот очень-очень важно, друзья. Видите, здесь, я бы сказал, очень важно, на фоне чего все это изображено. Да, попробуйте вслух произнести то, что вы видите на фоне, и, возможно, у вас сложится какая-то ассоциация. Вопрос несложный. У вас, кстати, очень классная кружка. Да, спасибо. Это так, она была куплена во время поездки в Великобританию когда-то вот, в британском универмаге Хэрротс, и я очень ее люблю и специально, так сказать, пью из нее чаек вот сейчас на нашей интеллектуальной игре. У нас вопрос номер 7. Последний вопрос. Ух ты, что там изображено? Много всего. Прям много всего. На Ютубе видно, что это некие животные в большом количестве на фоне планеты, третьей планеты от Солнца. Да, в этом есть логика, совершенно верно. Это действительно много животных на фоне планеты.
Так, кто же мог поставить себе такую заставку? Итак, у вас остается 10 секунд суммарно до того, как мы закроем форму. 10 секунд у вас остается суммарно до того, как мы закроем форму, и все, это будет конец нашего интеллектуального турнира. Интересно, интересно, интересно. Ну что ж, сейчас вы увидите правильный ответ. Да, все, форма закрыта, можно начинать. Да, можно начинать. Ну что ж, поехали, друзья. Первая картинка, первый ответ. Ну, мне кажется, вам здесь лучше прокомментировать. Для меня это чуть-чуть более далекий человек, но для вас и для Салет это, конечно, максимально близко. Пишу, конечно. Это Муса Джалиль, наш поэт, глубоко уважаемый, и одно из самых его, наверное, знаменитых произведений называется «Кызыл ромашка», то есть «Красная ромашка». Вот красные ромашки, друзья, вы увидели на заднем плане. Продолжаем. 2. Ну, здесь понятно, друзья, да, слоны, огромные жирафы-слоны, плавящиеся часы и, конечно, знаменитые усы. Сальвадор Дали, вот он кто. Сальвадор Дали поставил. Мы могли обойтись без него, потому что моя команда называлась именно «Часы Сальвадора Дали». А ответ прекрасно. Так, продолжаем. Ну вот, видите, я же говорил, нужно было провести какую-то такую параллель, да, вот линию, так сказать. Здесь можно увидеть даже некоторую эволюцию, я бы сказал. Не находите? Здесь прям видно это. Мы готовы посмотреть на ответ номер 4. Персонажи, да, вот здесь интересно так зашифрованные. Мышь, утка, все это Микки Маус, да, Дональд Дак, известнейший герой Уолта Диснея. Дисней правильный ответ. И ответ номер 5. Ну вот, Юрий Дудь у нас уже был, но Александр Долгополов в этом вопросе был загадан. Сходил к Дудю, хорошо. И так. Ответ номер 6. Это, конечно же, стена. Стена, конечно, друзья. Дуров, верни стену, все говорят. И небольшой бумажный самолетик. Отлично. Ну и последний ответ. Видели мы мир, видели мы животных, и это значит, Анна, кто у нас последний правильный ответ? Николай Дроздов, конечно же. Восхитительный. Да. Ну что, друзья, вот и все. На этом вопросы у нас закончились. Скоро мы узнаем, кто из вас победил. У нас, кстати, есть подарки для 3 лучших команд, которые с нами сегодня играли в квиз. Для тех, кто набрал больше всего баллов, Клеверия, который сейчас проводит квизы онлайн. И ближайший квиз у них во вторник. Будет он посвящен теме путешествий. Она готова встретить и принять наших ребят у себя абсолютно бесплатно. Прекрасно, друзья, это замечательно. Замечательно. Очень надеюсь, что вам понравилось сегодня и понравится на квизе. Ну что, было очень приятно провести с вами этот очередной интеллектуальный турнир. Надеюсь, что вам тоже понравилось. Анна, мне очень было приятно снова поработать вместе. Всегда хорошо. Безумно приятно. Спасибо вам большое. До встречи этим летом. Спасибо, друзья. Пока-пока. До свидания, Борис. Спасибо вам большое, да, действительно, все было замечательно. Я надеюсь, вам понравилось, я надеюсь, вы получили от этого удовольствие, вы кайфанули. Гайрет точно кайфанул, я, по-моему, один Гайрета видела в комментариях, Азнакай видела, Раушан видела, Рухият видела, а тех, кого не видела, уверена, вы просто отправляли свои ответы и заполняли нашу форму. Вот, и я надеюсь, вы кайфанули. Вот. Я надеюсь, вам все понравилось. Я надеюсь, мы встретимся с вами этим летом, потому что у нас в этом году, дай бог, будет, если 6 форумов, на них будет 5 интеллектуальных турниров. Это значит 5 поводов нам с вами снова поиграть в интеллектуальную движуху, попробовать что-то новое, и формат квиза, и формат что, где, когда, и мы уже готовим для вас очень много невероятных секретиков и сюрпризов. Вот, это будут, конечно же, новые туры, новые форматы, без этого мы не можем, мы всегда любим экспериментировать, но и оставляем то, что вам понравилось. Если вы были с нами в прошлых годах, на прошлых форумах, можете здесь прямо в комментариях написать, что вам запомнилось с прошлого года, с интеллектуального турнира, больше всего, что вы хотите повторить. Может быть, это какой-то формат, может быть, это какой-то тур, может быть, это какая-то игра, может быть, вы хотите, чтобы к нам приехал какой-то гость, и мы, возможно, сможем его даже привести. То есть это может быть какой-то вопрос, это может быть серия вопросов, может быть, вы увидели какие-то новые вопросы и новые форматы, и вы хотите, чтобы они прозвучали на наших форумах. Напишите, пожалуйста, это в комментариях, мы обязательно все прочтем, все обработаем, прислушаемся ко всем вашим пожеланиям, чтобы вы максимально кайфанули этим летом. Вот. Я кайфанула, и даже сейчас
предвкушаю лето, особенно картинка с далью, меня подразнила, можно так сказать. Вот. Впереди у нас, конечно же, дальше программа. Я готова передать уже слово Исламу Быхавалееву и в прямом эфире «Фатирник». Your eyes reflect chaotic dance. The state of change, destructive force, the quake within expanding forms. When the world is about to wait, take my hand. When the world is about to end, take my hand. When the world is about to end, take my hand. When the world is about to end, take my hand. Take my hand, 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 take my hand. All the pieces will come apart. This is universal art, moving faster than the light. I could vanish from your side. Such a distance between us, we won't reach other worlds. We're about to expand, so don't let go. When the world is about to wait, take my hand. When the world is about to wait, take my hand. When the world is about to wait, take my hand. When the world is about to wait, take my hand. Take my hand.
clouds reflect chaotic dance. This state of change, destructive force, the quake within expanding forms. Don't look away, our time is now. Soon everything will spin around. Your eyes in mine, observe and feel you all. My heart is clean. My heart is clean. Oh, take my hand. When the world is about to end, take my hand. When the world is about to end, take my hand. When the world is about to end, take my hand. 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 When the world is about to end, you will take my hand. Туташ кылагыңда синең күптән ритмнар бүтән мырлый таныш түгелдә. Әйдә, селкенеп без бу көйгә бик күңелле кичә. Якыная күңелә, йөрәгең тибә. Сизәсеңме җибәрмә аны. Төн белән бергә, сөясеңме җибәрмә аны. Йөрәгең тибә, сизәсеңме җибәрмә аны. Төн белән бергә, сөясеңме җибәрмә аны. Шикәр игеннәр, буз күпер күзләр, тартылган кыллар, сузылган талия. Шикәр игеннәр, буз күпер күзләр, тартылган кыллар, сузылган талия. Бикелди сәгать, иртә төрти, иртә төрти, иртә төрти. Бикелди сәгать, иртә төрти, иртә төрти, иртә төрти. Böz idi. Unik minne digen o göz idi. Kuvvet zira kamçı düz idi. Hazır kuru göz indi. Nişi kungulyaşa bile böz indi. Breakdance. Bizge urun az. DJ kalana. Kile bere bas. Mene singa me eydaşıma rock bas. Dostunla şakır oldu artık bulma. Cuma şiber kızlar. Şiber kızlarına men yaratam. Halar barsı da. Minim dostlar üçün. Dostlarıma bölüp daratam. Yuman şiber kızlar. Dikkalar minim işim poştek. Seni kurganan birlem. Men suyu almayım mirkile. Yuman şiber kızlar. Şiber kızlarına men yaratam. Halar barsı da. Minim dostlar üçün. Dostlarıma bölüp daratam. Yuman şiber kızlar. Dikkalar minim işim poştek. Seni kurganan birlem. Men suyu almayım mirkile.
Hey dostlar, xayrli kech, sәләт жиыны онлайн. Biz sizni tag'in bir qat salamlaymiz, tag'in bir qat har bir salkishga, har bir aydamonga, har bir olanға biz rahmat aytamiz. Tag'in bir qat aytib ketam, bugun bizning 12 soatlik tur efir, ertangi 9da biz boshladik, endi 11 soat o'zdi, lekin bizning tag'in 1 soat qola, ham ul bik tashab soat bo'lacak, chunki bizning bo'lacak salatli fatirni. Shuni aytirga kerak, bizning haliga intellektual turnir o'zdi, natijalar tezdan bo'lacak, ham biz salatli fatirnik borgan vaqtda sizga e'lon etamiz shul natijalarni. Hozir endi aydagiz, uzoqqa so'zmayq, boshliq salatli fatirnikni. Shulay qo'shiling'iz, biz Instagramda, biz VKontakteda, biz YouTube'da turdan-tura efir qo'shiling'iz, layklar qo'ying'iz, kommentariyalar qoldiring'iz. Biz borasida kuzatib turamiz, o'qiymiz ham qaraymiz. Ham endi aydagiz, boshliq endi birida bizning qonog'imiz tura, u da bo'lsa albatta salatning aktivisti, tanilgan jirchi, Oltin Bars muzikal premiyasi egasi, Music Box premiyasi egasi, siz uni bik yaxshi bilasiz, Ilnaz abi Safiullin. Salom Ilnaz abi. Eda, mana hozir shulay sanashamiz. Ham endi Rahmat Islom. Salat dünyasına hem barlıq onlayn forumga qaynar salam, hem indi birge kızdırıp alık. Birinci blogumni başlayayım, nek mına festival jırlarından, hem eğer de siz şulay yok mına әлігі жыр барышында қушылып бейсәгіз, жырласағыз, сторисларға түшірсәгіз, әлбәтті кірдігіз, яме? Бұларны бик қызық болашақ қарап тұрырға. Hem кеттік, көз алдығызға кетірәбіз, біз форумда. Біргәлі. Hem benim көз алдымда sizning alqışlar. Rahmet bek zor balalar, selkishler, aydamanlar, bosh jitaklar.
һәм дөресен әйткәндә онлайн формат ул шундый үзенчәлекле. Монда минем алдымда бары тик камера гына тора, ләкин камера аркылы мин сезне барыгызны да сизәм, барыгызны да күрәм һәм барыгызга да хәерле кичләр. Искә алабыз безнең җырларыбызны, искә төшерәбез һәм хәрәкәтләнәбез. Күптән түгел генә язылган җыр, шулай ук форумда әлеге җыр бик яхшы башкарылды, фәлсәфи җыр һәм бик күп балалар аны акыра җырлыйлар кайбер юлларын һәм биеп, җырлап, бергәләп, кушылып, дуслар, әлеге җырны булдырый киттек. Син онытма мине. Онытмагыз бер-берегезне. Кил әле яныма, югалма тынлыкта, тынлык үзе калыша, саклап адашудан, караңгыдан атлап, утка таба карап, җибәрмә бер үк син кулларымны. Бар барчабызның юлларыбыз монда, безнең онлайн реальлек, үзебез могҗиза, таннар белән атла, аңла мине, аңла, җибәрмә бер үк син кулларымны. Син онытма мине, мин онытмам, син югалтма мине, мин югалтмам. Кил әле, кил яныма, суз әле суз кулыңны дулкынга. Син онытма дөньяда мин барын, мин онытмам дөньяда син барын. Бул мине бердән-бер утым. Син онытма мине, син онытма мине. Юлларыбыз изге, мин онытмам сине. Мин онытмам сине, мин онытмам сине. Зинһар ишет мине, юлларыбыз изге, син онытма мине. Барыбер бар, үз юлыңны табар, эзләрең тапталмас, дуслыгың таркалмас. Җибәрмә бер үк син тавышымны. Кайт, 1000 гигабайт язылмаган хатлар, алар сине кабатлар, үстереп канатлар. Үзгәрер дөньялар, төрләп йөрәк янар. Җибәрмә бер үк син кулларымны. Син онытма мине, мин онытмам, син югалтма мине, мин югалтмам. Кил әле, кил яныма, суз әле суз кулыңны дулкынга. Син онытма дөньяда мин барын, мин онытмам дөньяда син барын. Бул минем бердән-бер утым. Син онытма мине, син онытма мине. Юлларыбыз изге, мин онытмам сине. Мин онытмам сине, мин онытмам сине. Зинһар ишет мине, юлларыбыз изге. Мин онытмам сине, мин онытмам сине. Таннар белән атла, аңла мине, аңла. Мин онытмам сине, онытмам. Рәхмәт Сәләт, рәхмәт Олимпийский. Дуслар, менә шулай әз генә селкенә, бирелә киттек. Һәм инде хәзер кул чабабыз, күршеләрегез йоклаган булса инде, кайгырмагыз, уятыгыз, бергәләп чыксыннар, тыңласыннар, биесеннәр. Үбәсем килә сезне, кочаклыйсым килә сезне. Һәр вакыт. Сәләт, җырлыйбыз. Киттек. Гитара көтә. Хәзер җырлыйбыз, дуслар. Әйдә.
bir übes İsresim söyü sözlerinden Jiller bulup sarılasım kile Yalan ayak uzgan izlerine Gittik bir şişesim kile Sirlerine hop Yaktırtasım sırrı gözlerine Şaşıp şaşıp bir nazlıysım kile Ay nurundan nurlu yüzlerine Jırlıyız bir übesim kile gözlerinden İzresim söylü sözlerinden Jiller bulup sarılasım kile Yalan ayak uzgan izlerine gitti Söyü uşağında dirli dirli Kabatlısım kile isimine Hislerinin tizginlerin sütü Yaratasım kile barı siz ne selet Gittik birge Bir nazlıysım kile şeşlerinden Bir kuşasım kile dillerinden İzresim kile söyüğünden Min bəxtli barı siznin böyle Gittim Hazır siz Kuşulamız Bir übesi İsresim söyü sözlerinden Jiller bulup sarılasım kile Yalan ayak uzgan izlerine Uzun Nay Siz Bir übesim kile gözlerinden İsresim söyü sözlerinden Rahmet Rahmet hem gitarını alған вакытта гитараға алкышлар берегіз, яме? Гитара шулай ук бик нык ярата внимание, игътибар ярата. Менә хәзер күчәбез инде квартирникка, фатирникка. Бик күптән әлеге җырны күптән җырлаганым юк, искә төшереп алыйк. Ушак, гитара, биләр, фестиваль, киш һәм без барыбыз да, бөтен сәләт. Тормыш агышында мәңге шау-шу Гел бер яктан таңнар яктыра Шул тәүлекнең гади бер мизгелен туктатырга безгә ни тора әйдә бергә җырлыйк Йөрәк тагын шулай яшнәрме Киләчәкнең
бүгінгісін сайлай, яңа ғасыр татар яшьләре. Ауырлықлар аша биеклекке, әйдә татар кушыл ағымға, милләтебез киләчәге өчен нигез ташы монда салына. Әйе, әйдә бергә җырлый, йөрәк тагын шулай яшьләрме. Киләчәкнең бүгенгесен сайлый, яңа ғасыр сәләт яшьләре. Яңа ғасыр сәләт яшьләре. Яңа ғасыр татар яшьләре. Рәхмәт. Ушак әлі сүнмәді. Миңа сториста, инстаграмда гел жибәріп тұралар шундай видеоларны. Әйдаманнар, аланнар бірге гитара белән алып, әлеге жырны бик еш жырлыйлар. Һәм мин моңа бик шатмын. 5 минут ішінде язылған жыр, дуслар, кушылып жырлагыз. Мин туйдым гайбәтләрдән, мин туйдым карашлардан, хисләрем нәфрәт белән тулган. Берни күрмим, берни сизмим, йөрәгем бәргәләнә. Нигә күңел икеләнә, нигә күңел икеләнә. Син ышанма матурым, син ышанма матурым. Бергә булыйк дисәң кеше сүзләренә. Син ышанма матурым, җаным. Син ышанма матурым. Син туйдың гайбәтләрдән, син туйдың карашлардан, хисләрең нәфрәт белән тулган. Бары сине яратам, бары сине яратам, җаным. Тик син ышанма матурым, тик син ышанма матурым. Син ышанма матурым, син ышанма матурым. Бергә булыйк дисәң кеше сүзләренә. Син ышанма матурым, җаным. Тик син ышанма матурым. Рәхмәт. Ышанмыйча яшәргә ярамый. Ышаныгыз һәр вакыт. Якты киләчәккә ышаныгыз. Туганнарыгызга, дусларыгызга, сәләткә ышаныгыз. Ул һәр вакыт безнең янәшәбездә, һәр вакыт. Мәхәббәт көченнән дә олырак көч юк.
Хәзер якыннарыгызны кочаклагыз да бергәләп кушылып җырлагыз, яме? Күпме дөньяда кайгылар, күпме дөньяда хәсрәтләр. Bir kim кирәкми, берни дә тормай, айрым үткәрелгән шаклар. Мин яратам сине, мин юксынам сине, яши алмам синнән башка. Мин ышанам кайтыру бергә шаклар, мин ышанам килеру узган вакытлар. Мин яратам сине, мин юксынам сине, яши алмам синнән башка. Күпме дөньяда бәхетләр, күпме дөньяда шатлыклар. Bir kim кирәкми, берни дә тормай, айрым үткәрелгән шаклар. Мин яратам сине, мин юксынам сине, яши алмам синнән башка. Мин ышанам кайтыру бергә шаклар, мин ышанам килеру узган вакытлар. Мин яратам сине, мин юксынам сине, яши алмам синнән башка. Мин яратам сине, мин юксынам сине, яши алмам синнән башка. Мин яратам сезне, мин юксынам сезне, яши алмам сездән башка. Рәхмәт. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Сәләт, рәхмәт сиңа. Ислам. Әйе, мин монда. Рәхмәт, Илназ абый. Теләсәгез тагын җырлыйм. Без рәхәтләнеп, ләкин безнең тагын әле бар берничә артист, без аларга бу сәхнәне тапшырабыз. Әйдәгез, дуслар, алкышлар куйыгыз әле, шундый смайликлар, алкышлар, кызганыч, без сезне ишетмибез, ләкин әйе, или гитара смайлига куйыгыз. Бик зур рәхмәт, Илназ абый. Афәрин. Афәрин, менә шулай. Әйе, хәзер шулай. Зур рәхмәт, күрешербез, дуслар. Алла бирсә күрешербез. Илназ абыйга бик зур рәхмәт. Әгәр дә ашасабыз, әлбәттә сездән көтәбез күп кенә комментарийлар. Һәм инде без дәвам итәбез. Безнең сәләтле фатирник дәвам итә. Беләсезме? Мин бүген көн дәвамында комментарийларны укыдым. Үземдә берничә комментарий яздым. Һәм күп кенә комментарий күрдем. Карина Апатсойның бүген туган көне дип. Туган көнең белән дип барысы да язалар. Шуңа күрә мин дә кушылам. Сәләт дөньясы да кушыла. Карина Апатсой, сине туган көнең белән котлыйбыз. Афәрин. Һәм инде күп кенә мәгълүмат безнең